Мөхәммәд Мәһдиев. Торналар төшкән җирдә. Повесть. Укый Илдар Кыямов. Туган җирне сагыну дәрте бер вакытта да бетми икән. Әбелмәних Каргалый. Киреш сүз. Безнең авылдан бер генә герой да, бер генә космонавт та, бер генә академик та чыкмаган. Гап-гади, иң гадәти бер авыл. Анда зур сулар, таулар, иркен болыннар юк, кыялар юк. Тагын бик күп нәрсә юк. Бүтән булган байлыгы урман, шишмәләр һәм кешеләр. Мин менә шулар турында сөйләргә телим. Әмма бер лирик шигенеш ясыйсым килә. 1976 елның октябрендә мин Франциянең Париж, Марсель, Авиньон шәһәрләрендә йөрдем. Үзебезнең авылдан ерак, бик ерак идем мин. Эйфель башнясы янында басып торганда, Урта диңгезнең Ив крепосте урнашкан таш утравына катерда чыкканда, яки Роден музеенда йөргәндә кая инде үз авылыңны уйлап тору, искә төшерү. Баш әйләнгән, тәэсирләр шундый көчле, ниндидер бер мизгелдә үзеңне онытып, югалып торасың. Ләкин нәкъ шул хәлдә, табигыйлекне югалткан бер хәлдә, нигәдер минем йөрәгем сулыгып алды. Һәм Сан-Мартин бульварындагы затлы ресторанның купшы савыт-сабасын бер читкә этеп куеп, туп-туры үзебезнең авылга кайтасы һәм минем хәтергә килгән кешеләр белән капка төбендә рәхәтләнеп бер сөйләшәсе килде. Мин моны, бу теләкне, берәүгә дә әйтмәдем. Әйтсәм, моны я кыланчыклык, я бик нык шикләнгәнлек дип кабул итәрләр иде. Әмма бу әсәрем шунда языла башлады дип әйтә алам. Хәзер сәбәбен дә беләм. Зур бульварларда йөргәндә, затлы рестораннарда ашап-эчеп утырганда миемне үзлексез бер фикер тукып торды. Буларның күп нәрсәсе безнең белән уртак ләбаса. Урам тулы халык. Яше, карты, карчыгы, кызы, егете, французы, негры барысы да джинсыга төренгәннәр. Киндер. Безнең авылда гасырлар буе үстерелеп, тукылып, эрләнеп сугылган киндер. Моны безнең авылда Хадишәтти, Камиләтти һәм Кәшифәтти кыш буе утырып суга иде. Һәм сугып бетереп югач, монарга шүриле урысларына илтеп бирәләр иде. Ә шүриле урыслары алтын куллы буяучы, калайчы, тимерче, манучылар. Шүриле манучылары. Безнең авылның күпме хатын-кызы еллар буена шүриле урыслары манган йон уйык, йон фуфайка, безнең авылда куфайка дип йөртәләр. Тула киндер әйберсе киеп йөрде. Һәм шүриле дигән сүз ничектер үзеннән-үзе кешеләргә матурлык бирәм, кешеләрне матур итәм дигән төшенчә белән бер булып киткән иде. Кешелек җәмгыяте безнең ата-баба киеп узганга, Хадишәтти, Камиләтти, Кәшифәтти сугып, шүриле урыслары манып биргән киндер күлмәк, киндер ыштанга яңадан әйләнеп кайтты. Ә без аны тырышып, онытып ятабыз. Хәер, аңарча мин Кипрда булган идем. Шунда Фамагуста портында, Долкыннар янындагы бер ресторан төбендә безне милли киемнәр кигән киприоткалар каршы алды. Һәм безнең белән рәсемгә төштеләр. Миндә ул рәсем саклана. Кипр кызларының милли киеме саф киндер күлмәк, киндер алъяпкыч икән. Шиккән, бизәкләнгән. Минем башка әллә нинди уйлар килде. Чөнки Парижда очрашуларның берсендә бер француз журналисты әйтә куйды. Без ди читтән ат ите сатып алабыз. Үзенең диетик сыйфатлары буенча ат ите тавык итеннән югарырак бәяләнә. Ат ите склерозга, картаюга каршы көрәштә иң әһәмиятле медицина чараларының берсе дип сөйләде. Алай, тукта, моны безнең авылның тегүче Хөснетдин абзый гел әйтә иде бит. Энекәш, ат ите ашаган кеше любой салкында атны бияләй белән җикми инде ул, дип сөйләргә ярата иде. Без моны аңламый идек.
Әмма ул күп сүзле түгел. Шулай да расшифровка бирә иде. Ат ите ашаган кеше картаймый да, туңмый да, тузмый да. Галимнәрнең әле әйтеп ята торган сүзләрен Хөснетдин абзый әллә кайчан белгән икән. Сан-Мартин бульварында йөргәндә, мин чит илдән килгән туристларның авыз күтәреп, шаккатып карап торган товарларына игътибар иттем. Бу товар кызылга каккан кайры тун иде. Кызылга каккан. Кешелек җәмгыять өчен бу үткән этап. Тунның акка, карага, кызылга какканы була иде. Һәм яшүсмер егетләр аулак өйгә бары тик шул тунны киеп менә киләләр иде. Пәлтә дигән әйбер ул бик соң, 40-нчы елларда гына килеп керде. Клубка инде каккан тун белән килү гаеп санала, һәм егетләр сукно, бобрик, драп пәлтә белән килә иде. Башка җирдә ничектер безнең авылда пәлтә үзенең дәрәҗәсе буенча 4-5 баскычта йөри иде. Беренче урында иң кыйммәтле драп пәлтә. Икенче урында бобрик пәлтә. Беренче дәрәҗәдәгесен киюче кеше авылда юк исәбендә иде. Һәм авыл егете өчен каккан туннан котылып, бобрик пәлтә кию зур мөрәввәт бер эш исәпләнә иде. Өченче урында сукно пәлтә. Моны шәбрәк егетләр армиягә киткәнче үк кияләр. Алырлык хәле булмаганнар армиядән кайткач соры шинельне чүриле урысларына мандырып, Хайбринең шинеле бик әйбәт чыккан, Нурминең шинелен икенче катманырга алып калганнар пәлтә тектерәләр иде. Моның хәтта җыры да бар иде. Достым, пәлтә тектергәнсең, итәген бөктергәнсең, зәйтүн гөлләр арасында зифа буй үстергәнсең. Дүртенче урында пулсукна, полусукно һәм брезент сыман материалдан тегелгән пальтолар иде. Моны кигән егетнең дәрәҗәсе әллә кем булмый иде. Һәм яңа ачылган клубларның ишек төбендә уенга кермичә торучылар гадәттә пулсукна пальто киючеләрдән була иде. 30-40 елларда шулай итеп безнең авыл кайры тун яки каккан туннан баш тартты. 40 еллардан соң бу тунның дөньяда иң модалы киемгә әйләнгәнлеге әлбәттә гаҗәп. Алай гынамы? 38-нче ел микән җәй башында афәтле бер давыл чыгып, безнең авыл урман өстеннән узды. Кырып узды. Без урмансыз бер көндә яшәй алмый торган халык икенче көнне урманга бардык. Безнең авыл өстендәге төз геометрик төгәллек белән үскән кара чыршылар кырылып беткән. Авыр, салмак ботаклы наратлар: "Әй сез, безне яратканыгызны беләбез, әмма шундый афәт вакытында безне табигать көченә тапшырдыгыз" дип рәнҗегән сыман ярылып авып яталар иде. Безнең авыл кара кайгыга батты. Ләкин күпмедер вакыт узгач, авылда яңа һөнәр барлыкка килде. Сагыз эретү. Бер коймак, ике коймак, 3. Йыгылган агачларның җәрәхәтле төпләре ул елны җәй буе йыладылар. Шуннан сагыз кайнату, сагыз сату модага кирип китте. Сагыз чәйнәү ашказан асты безенең эшләвен яхшырта, сагыз тешләрне чистарта имеш. Аны шулай итеп чәйниләр иде. Ул бер ритмга корылган, фәлән тапкыр әйләндереп алгач шарт иттереп аны бер аттырып куялар иде, һәм сагыз шартлату ул бар тик уңганнар, булганнар эше генә. Моны шартлату, димәк, эш көйле, ритмлы җайга салынган, моны чәйнәүче кыз уңган дигән мәгънәне аңлата иде. Карасам, бөтен урам, Сан-Мартин урамы сагыз чәйни. Моны академия утырышыннан кайтып баручы профессор да, метро себерүче негр да, секс-фильм барганда билет тикшереп торучы чандыр гәүдәле француз кызы да, Эйфель башнясы янында фотоаппарат асып йөреп йөрүче америкалы турист та чәйни. Әһә, мин әйтәм. Безнең авылның Миңлебикә тиләр, Шәмсетдин абзыйлар моны әллә кайчан чәйниләр. Һәм күрше тирәгә, бала-чагага бер коймак итеп биреп тә чыгаралар иде дим. Үзем шулай уйлап йөрим, әксәдә малайның заказы ята. Әти, Париждан жвачка алып кайтырга онытма. Их син, мокыт малай, жвачканың чыккан урынында без синең белән җәй буе йөрибез. Велосипедларны баллы куәт, алабай, кыңгырау, сандугач тәпие, дегет чәчәкләре өстенә аударып, тымызык баллы һаваны сулап, сыйдырып бетерә алмыйча, кайын җиләгесен иснәп, җиләкне таптап йөрибез. Әшәм кебек төзек наратлар сыр-сыр ясаган эзләреннән Сан-Мартин урамындагы жвачканы агызып мөлдерәп елап утыралар.
Безнең авылның Әсхәдулла абзый гомер буе киндер капчык асып йөрде. Киндер капчык дөньядагы иң җайлы сумкаларның берсе икән. Кешелек җәмгыяте капчыктан үстен булырга тырышып күп әйбер уйлап тапты. Саквояж, ранец, чемодан, редикюль, планшетка, рюкзак, дипломат һәм тагын әллә ниләр. Кешелек җәмгыяте шуларны уйлап ятканда, безнең авылның Әсхәдулла абзый 20 чакрымлы арча юлын тапты торды. Иңендә капчык, арыш капчыгы иде. Аңа барысы да сыя. 1 кило түбә кадагы, 2 кадак хәлвә, ширек такта чәй, 1 банка тәрәзә буявы, 3 кадак замазка, 2 өтөргө, чебен даруы, хатынга кашемир яулык, малайга уенчык автомобиль. Хәзер кешелек җәмгыяте шуңа кайтты. Һәр кемнең иңендә киндер капчык. Яшь егетнең яки кызның иңендә киндер капчыгы булмау модадан артта калганлык булып исәпләнә. Мин самолетка утырырга дип аэродромның бетон мәйданында басып торам. Мин узатырга килгән кызым соңгы ялынышын әйтә. Әти, мөмкин булса миңа киндер сумка алып кайт, ди. Киндер сумка. Әсхәдулла абзыйда андый киндер сумкалар ничәү булды икән? Һәм аны Европадан эзләп йөрисем икән? Минем хәтеремә бер егет кирип калган. Кешеләр тышкы кыяфәтләре белән үзләренең каян чыкканын әйтеп торалар. Мин сизәм, менә бу шыкылдатып эшләп дөнья күреп яткан авыл малае. Менә монысы әти-әнисеннән акча сорап велосипед, мопед, мотоцикл, Жигули, Волга шул сызык буенча үсүче егет. Бу бәрәңгенең кайда үскәнен белә, әмма аны казып алуны яратмый. Бу итнең ничек кибеткә килүен белә, әмма Силос компаниясенә катнашмас өчен институтның здравпунктыннан яки поликлиникадан справка эзли. Һәм башка бик күп төрлеләр. Ләкин мин күзәткән егет крестьян егет иде. Зур куллы, озын гәүдәле, эре аяклы. Бәхете булган университетның юридик факультетына кергән. Авылдан килеп. Инде нишләргә? Авылны унутырга иде бит. Шәһәрчә булырга иде. Егет күзәткәләп йөрде дә бераздан озын чәч җиткерде. Метрда 90-лы егеткә озын чәч. Аннан модага ияреп ул чәчне юмас булды. Чәче тутам-тутам булып аның пальтосыннан якасын каплый, пальтосы артыннан кайышланып килә иде. Бераздан егет китап дәфтәрләрен киндер капчыкка салып җилкәгә асып йөри башлады. Кирәккә кирәксезгә тиз генә сигарет кабыза торган булды. Егет диплом алганчы киндер капчыктан бер дә аерылмады. Аның бик тә Европача буласы килә иде. Шул максаттан чыгып, ул үзенең авыллыгыннан баш тартты. Мин елмаеп күзәттем. Авыллыктан баш тартам дип, киндер капчык асып, ул авылдагы ата-бабаларына кире кайтты. Ләкин ул үзе моны аңламый иде. Капчык дигәндә без миндә аны белмибез. Көтүмкә дигән капчык була иде. Ат җигә торган аркалык белән түшлекне аласың да, киндер капчыкның почмакларына берәр бәрәңге тыгасың һәм төен ясап, авыррак булган сайын төен ныграк кысыла торган итеп көтүмкә асасың. Диңгез флотында дәрестә миңа 13 төрле диңгез төене өйрәттеләр. Шуның 7-8 төрлесе безнең авыл кешеләре өчен яшәү, эшләү формасы иде. Мин диңгез эше дигән фәннән имтихан биргәндә 5-ле алдым, чөнки 13 төрле төеннең 7-8-ен тормыш үзе өйрәткән иде. Тагын чит илдә йөргәндә без бер паркта булдык. Анда кафель, обой, полировка кебек әйберләрдән бөтенләй баш тартканнар. Киләсең бер кибет янына. Анысы бурабзар, бурап эшләнгән абзар. Аласың кофе, утырасың, агач бүкәнгә. Өстәл урынына агач төбе. Бу хәзер Европада иң югары культура шартлары дип исәпләнә. Безнең авылда җиткән 4 егетле бер гаилә бар иде. Аларны Шәфиҡныкылар дип йөртәләр иде. Атасыз, ятим үскән бу егетләр колхозның бөтен эшен кырып эшлиләр дә, буш вакытларында өйләрендә башмак, күтәрмә, чабата ясыйлар. Сәкегә җыелып, тәмле итеп аш ашыйлар. Һәм аларның утыргычы бары тик бүкәннән генә иде. Әйбәт, әдәпле егетләр, Гыйльмулла, Нури Әхмәт, Шаһидулла, Гали Әхмәт агач бүкәндә утырып үстеләр дә, ватан азатлыгы өчен көрәшкә чыгып киттеләр. Һәм шул көрәштә башларын салдылар. Европа бүкән белән безне гаҗәпләндерә алмый. Парижда без урнашкан отельнең исеме Кургаш таба иде. Бу исем миңа ошады. Кургаш икән Кургаш.
Таба безнең юлдаш. Табада без коймак пешерәбез, кабартма, сумса, өчпочмак, бәлеш, ярма, кабак, дөге, бәрәңге, әнис салып, ит турап бәлеш пешерәбез. Каз бәлеше була, кабак бәлеше, каздан баш аяк бәлеше була. Кургаш таба кешеләре төнге йокы алдыннан безгә берәр стакан катык өләшеп чыктылар. Катык. Безнең авылда катык стаканлап түгел, чиләкләп үлчәнә. Катык безнең авылда шут түгел. Шулай йөрисең бит. Бер кайчанда мин хәзер уң аягымны, аннан сул аягымны атлыйм дип баш ватмыйсың, болай гына атлыйсың. Безнең авылда катык ашау да шулай. Катык бар, аны ашыйсы һәм вәссәлам. Хәзер төнгә йокы алдыннан бер стакан катык ашап кую зур бер хәл икән. Европада да шулай. Безнең курортларда да. Мин тыңлап йөрим. Сез, мадам, кичә катык эчкән җирдә күренмәдегез? Минем башым авыртып тора иде. Шуңа күрә мин постельдән кузгалмадым. Ах, мадам, үзем әйткән булсагыз, кичке катыкны эчми калырга ярыймы соң? Ничек инде сез үзегезнең сәламәтлегегезгә каршы үзегез үк көрәшәсез? Шулай ярыймы ни? Яши торгач, авылның байтак гадәте дөнья культурасына, әдәп-әхлак кагыйдәләренә кертелгәне беленде. Хәтта хәрби уставка да. Строевой устав дигән кырыс кануннар җыентыгы бар. Мин уставны ихтирам итәм. Анда коры гына җөмләләр белән кеше тәрбияләүнең, иләмсез, тәртипсез күренгән яшь җегеттән солдат яки матрос ясауның кагыйдәләре беркетелгән. Алардан берсе: стройга баскач, иптәшеңнең кием салымы рәтләп киелгәнме икәнен карарга. 1 глава 25 пункт. Аны әйтергә, ярдәм итәргә диелгән. Безнең авылдан бу. Бездә шулай. Кышын юлда очраган кешенең бите колагы өшегән булса, бер кайчанда моны әйтмичә узмыйлар. Фәлән кием астыннан кирәксезгә фәлән кием күренеп тора икән, моны җай белән генә әйтмичә калмыйлар. Моның өчен бары тик рәхмәт әйтеп кенә узалар. Ерак юлдан ат белән кайтканда да шулай. Тезелешеп кайткан атларның берсенә җыелалар да, арба өстендә гәп сатып баралар. Каршыга да шундый кәрваны чырый. Күз күрмәгән кешеләр шунда әйтеп узалар. Фәлән атның дилбегәсе аска төшкән, фәлән ат арбасының чәкүшкәсе чыккан, тәгәрмәче чыгарга мужит һәм башкалар. Калганын мин самолетта, ватанга кайтканда уйлап кайттым. Чыннан да моданың бик күбесе авылдан. Культуралы зур-зур шәһәрләрдә егетләр, ирләр ак оек баш белән кара туфли кия башладылар. Бер вакыт зур бер дәүләтнең президенты килгәнен телевизордан күрсәттеләр. Ул самолет трабыннан төшкәндә мин ихтибар иттем. Модалы киенгән президентның аякларында ак оек баш иде. Сугышка кадәр безнең авылның иң затлы модасы ак оек баш кию иде. Минем бу турыда язарга карар кылуыма тагын бер нәрсә сәбәп булды. Ничектер кулыма алып, Борынгы Греция тарихы китабын укып ята идем. Бер җөмләгә тукталдым. Борынгы греклар диелгән анда күләгәне аяк белән үлчәп вакытны билгеләгәннәр. Тукта. Без? Көтү чиратына чыкканда, Торна елгасы буенда җиләк җыйганда, Масра юлындагы түр басуда торналар төшә торган басуда, борчак чапканда без дә сәгатьне шулай белә идек бит. Димәк, дөньядагы bütün халыклар белән уртак гадәтләребез, уртак гамәлләребез бар безнең. Димәк, туганда ук bütün холык-фигылебез, эш-гамәлебез аркылы bütün дөнья халыкларына бәйләнеп туганбыз без. Бу әсәр безнең авылда яшәгән, бүгенге буынга юньле әхлак гадәтләр тапшырып дөньядан киткән кешеләр турында. Бу әсәр 50нче еллар яшьлеге турында. Кереш сүзгә өстәмә. Аэропорт. Ташкентка оча торган самолетка кеше утырта башлаганнарын көтәбез. Инде чемоданнар тапшырылган, кулда җиңел сумкалар гына калган. Китүчебез якын туганыбыз, 30 елдан артык инде ул Урта Азиядә партия, профсоюз җитәкчелегендә эшләүче Нәкыйб абый. Тимер рәшәткәләр янына килдек. Нәкыйб абыйның багажга тапшырылмаган яшел солдат капчыгын кулыма алам. Чамадан тыш авыр. Нәрсә бу? Дип сорыйм. Ул авыр сулый. Нәрсә бу? Ташмәллә дим шаярып. Әйенем таш ди. Аннан сөйли. Су буена төштем. Аннан 2 төрле таш алдым. Берсе катламлы таш, икенчесе чыпчык ташы. Бәлки ул ташларга ата-бабалар баскандыр. Бәлки сабый вакытта ялан аяк аларга мин басканмындыр.
Аннан урманга бардым. Нарат, шыршы күркәсе җыйдым. Аннан утын әрдәнәсеннән байтак әйбер җыйдым. Нарат, юкә, имән, кайын бүкәннәреннән берәр тәгәрмәч кисеп алдым. Ул авыр сулады. Ә безнең тегендә юк. Мин торган район үзәгендә дим. Анда булар юк. Тимер рәшәткәле капка ачыла. Мин авыр капчыкны аңа кигертәм. Кешеләр тимер ишеккә агыла башлый, без күрешәбез. Карыйм, Нәкыйб абыйның ике күзе тулы яшь, мөлдерәгән. Шуер ташлар да байтак җыйдым. Анысы Торна елгасыннан ди ул. Аннан соң Торна елгасында аэропорт дикторының салкын тавышы аны бүлдерә. У выхода номер 5 заканчивается посадка на самолет, вылетающий рейсом по маршруту Казань-Ташкент. У выхода номер 5 заканчивается посадка. Аннан соң, нәрсә аннан соң Торна елгасында? Нәрсә әйтмәкче икән ул? Темир капка инде, ябылган иде. 1979 елның декабрь ахыры. Миңа 50 яшь тулган яки туласы көннәр. Радиодан минем фәкыйрь генә иҗатым турында искиткеч җылы сүзләр сөйлиләр, кайсыдыр әсәрдән өзек бирергә җыеналар. Әдәбият тәнкыйтьчесе минем мәшәкатьле, ыбыр-чыбырлы тормышымны шактый яхшы белгән Фәрваз Миңнуллин сөйли. Бу иптәшнең ди бөтен иҗаты яшьлекне сагыну. Яшьлекне сагыну. Бу минем өчен ачыш. Чыннан да шулай икән. Бәлки, бу әсәргә исемне шулай кушаргадыр. Тагын менә нәрсә? Автобиографик повестьләрне еш укыйбыз. Бу жанрда инде безнең яшьтәшләрдә каләм тибрәтә башлады. Ул әсәрләрдә еш кына вузда укыган студентлык еллары турында сүз бара. Ә миңа андый бәхет эләкмәде. Буласы шул бәхетле көннәр урынына мин әледән-әле үземнең яшьлегем чыныккан хәрби хезмәт чорын телгә алам икән, укучылар миңа үпкәләмәсен. Төлке уйный торган орлар. Җиләк җыям, как куям, падишага бүләккә. Борынгы йола җыры. Җире рәтсез якта халык һөнәрле була. Безнең авыл халкында бүгенге промышленность тармакларының бик күбесе эмбрион хәлендә элек-электән яшәгән. Җир аз булган, җирне урманнан сугышып алу әле 34нче елларда да бара иде. Шуңа халык һөнәрле. Һөнәрләр булай бүленә. Такта яручылар, балта осталары. А. Өй, абзар, мунча бураучылар. Б. Тәрәзә наличниги, ишек тәрәзә куючылар, нечкәрәгеш. Тула басу, җитен талку, манылган юннан әйбер бәйләү, киндер сугу, бау ишу, чабата ясау, күн аяк киеме төзәтү, пыяла кую, тәгәрмәч, үрәчә, тугым, дуга эшләү. Тегүчелек, ак тегүчеләр, кара тегүчеләр. Кирпич сугу, итек басу, бөтен Казан губернасына йөреп. Мунчала чыгару, базарга утын, такта, чабата, миллек, мунчала, шалкан, миләш, ылыс, урысларның пасхасына. Кипкән җиләк, кипкән шомырт чыгару, лесхозга гөмбә, чәчәк тажы, дару үләне, биресклет, каучук ясау өчен. Усак, зирек, тал кайрысы, чыршы, нарат күркәсе, куак чикләвеге, гөләп җимеше җыеп тапшыру. Менә булар барысы да безнең авылда башкарыла. Бездә кемнәр юксың? Калай түбә ябучы, самавыр, комган төзәтүче юк. Буяу белән эш итүче, тире иләүче, күн ясаучы, таш белән эш итүчеләр юк. Агач юкә төшерү, мунчала чыгару, такта яру, утын әзерләү белән шөгыльләнгән төбәкләрдә гасырлар буе алга таба китә алмаганнар. Аларның бердән-бер табышы әхлакый югарылык. Экономик яктан алга китү өчен исә таш, тимер белән эш итәргә кирәк булган. Ә бездә аны белмәгәннәр. Юнлелек, эшчәнлек булган,
Әмма киләчәк буыннар өчен корылмалар калмаган. Безнең халыкның бөтен рухи дөньясы урман белән бәйле. Әкият, җыр, табышмак, мәзәк бары тик урманга гына бәйле. Хәтта бәйтләр дә шулай. Фәлән кешене урман кискәндә агач баскан. Фәлән кеше урманнан бүрәнә алып кайтканда тауда аты кычкынып китеп. Поездларга билет алу кыен заманнарда егетләр билетсыз утырып ревизорларга эләккәч, ул елларда авыл кешесендә паспорт юк. Актка яздырганнар. Фамилия Урманов, исемең Чытырман. Һәм авыл советына еш кына шундый кагазлар килә иде. Сезнең авыл советы гражданины Урманов Чытырман Арча-Казан поездында билетсыз тотылды. Аннан тиешле 3 сум штрафны Казан тимер юл идарәсенең. Бираздан бу фамилияның нәрсә икәнен белеп алалар һәм егетләр тотылалар, яналар. Бары тик ветсанитар хезмәт кенә шулай эләгеп яңа фамилия яздырып кайта. Син язар, мин Таяров ди. Ул кәгазьнең дә авылга килгәнен хәтерлим. Безнең урманның бер почмагы минем гел күз алдында тора. Сугыш елларында җилеккә баргач мин гел шунда чыгу ягын кайра идем. Анда җиләк тә булмый иде. Телефонлы улы юл, бездә чыбыклы юл, кырыендагы 4 квартал почмагы ул. Анда юан баганалар утыртылган һәм аларның 4 ягын квадратлап уеп кара буяу белән номер сукканнар. Әле дә хәтерлим, 217, 216, 196, 197 почмагы иде ул. Әлеге баганалар урман эчендә нәкъ кеше сыман утыралар. Алар нәрсәдер әйтергә телиләр, сөйләшергә омтылалар. Кешеләрнең аларга ихтирамы шул кадәр зур, 33нче елларда утыртылган ул баганалар 50нче елларда төптән чиреп, өселеп аудылар. Әмма бер генә кеше дә аларны утын итеп өенә алып кайтмады. Әлеге чыбыклы юл буенда башлары корган карт юкәләр, биек-биек ниндидер ятим юкәләр бар. Нигә башлары корды икән аларның? Аларның башларында күке, тилгән кебек кошлар утыра, эссе көн, дөнья тын. Кайдадыр тормыш бара, кайдадыр сугыш бара. Кайдадыр шау-шу киләләр, ә безнең урмандагы юкәләрнең корган башларында тилгән күке тып-тын утыра. Телефонлы урман юлы сузылып инкүлекләр аша еракка китә. Ул юлның ике башында мин беләм. Бер башы Мөрәле дигән авылга, кара сазлыклы урамнары белән гомер буе урманда күлдә мунчала төшереп, йыланнан чагылып яшәүче, бүре төлкедән җафа чигүче, әллә ниткән кырыс холыклы, әмма каты куллы мурҗачы, мунчала чыгаручылардан торган авылга таба бара. Мөрәле гомер буена туман, яңгыр, саз эчендә яшәүче авыл булып күз алдына килә. Юлның икенче башы таш юлга барып чыга. Кояшлы көннәрдә ул як еракларга чакырып зәңгәр, аяз булып күренеп тора. Бәхет, сәгадәт, маҗаралар, минем киләчәгем шунда, шунда. Булар әле вакытлы кыенлык, вакытлы газап, вакытлы ачлык. Шул юкә төпләренә ятып, юкәгә сөялеп мин күккә карый, еракка таш юлга карый идем. Ерак-еракларга китәсе килә иде. Гомеремнең икенче яртысында мин бик ерак илләрдә булдым. Әллә ниткән хикмәтле вулканнар, джунглилар, тау куышлары, шәһәрләр, халыклар, буар йыланнар, филләр күрдем. Әмма гомер буе минем йөрәгемне телеп-телеп сагыш кайнады. Бала вакытта шул юкә төпләрендә чыбыклы юл буенда ятканда уйлаган уйларым миңа гомер буе тынгылык бирмәде, гел каядыр чакырып торды. Урмандагы телефон юлы. Дөньяда моның кадәр серле тагын ни булыр? Аз гына җилгә дә сызгырып, урман шавына кушылмыйча аерым бер хәтәр тавыш биреп утыра иде чыбыклы юл. Без малайлар, теләсә кайсы агачны теләсә нишләтергә хакыбыз бар дип ышанып яшәгән малайлар, шул телефон баганасына килеп колагыбызны куеп тыңлый идек. Бу баганадан колакка бөтен дөнья тавышы ишетелә. Әллә кайдагы утраулар, вулканнар, җир тетрәүләр, тайфуннар барысы да ишетелә кебек иде. Шуны тыңлагандагы дулкынланулар, язмыш шаян, 1952 елның җәендә Балтик диңгезенең бер квадратында бик көчле шторм булып элемтә югалды. Генштаб, флот штабы, база штабы офицерлары төн йокламады. Шунда флот командующий белән телеграф сөйләшүен мин алып бардым. Минем кул астымнан чыккан лентаны бер төркем өлкән офицерлар учларына алып торалар, борчулы кыяфәттә киңәшләшәләр һәм командующийның сорауларына кыска-кыска гына җавап бирәләр иде. Ә минем кулларым шул кадәр дерелдәде,
Моны күреп, СНИС, служба наблюдения и связи, начальнигы миңа замечание ясады. Нәрсә син усак яфрауга кебек калтырыйсың диде. Эскадра табылды. Безнең вакыты шул көнне бәйрәм итте, балачакның бер мәзәге исә минем хәтергә килде. Имеш, безнең авылның җир чикләрен билгеләгәндә халык риза булмаган. Күрше авылга күбрәк киткән икән. Шуннан киңәшкәннәр. Арадан бер абзый әйткән. Губернаторга телеграм сугарга кирәк дигән. Әйтүен әйткән, әмма ничек сугасын аңлатмаган. Өстенә дә алмаган. Ирләр өстенә алмаган эшкә хатын-кызның тотынуы гаҗәпмени? Ике хатын кулларына миләш таяк алып таш юлга чыгып киткәннәр. Телеграф баганалары төзелгән чыбыклы юлга килгәч, чирәмгә утырып алъяпкыч алдына салган ипиләрен ошаганнар да, валчыгын бисмилла әйтеп кушкыртка сипкәч, телеграф баганасы янына килеп басканнар. Аннан ике яклап миләш таягы белән баганага суккалаганнар. Багана шаулаган. Ә булар шул шауга өстәп депеша җибәргәннәр. Дөбершатыр губернатор безнең сүзне тыңлаптыр. Аның губернаторга җир мәсьәләләрендәге дәгъваларын сөйләп, авылга кайтканнар һәм халыкка губернаторга телеграм суктык, бераз көтеп карыйк дигәннәр. Безнең авылның исеме әллә шуннан гөберчәк булып киттеме икән? Бер генә легендада, бер генә сүзлектә дә бу исемгә әлегә аңлатма табылганы юк. Сүз башы урман иде бит әле. Урманга беренче баруымны хәтерлим. 4 яшьләрдә булганмындыр. Аңарчы урман безнең басу түрендә мугҗизалы стена, серле әкият булып торды. Ул басу түренең бер почмагыннан башланып, 2 чакрым ераклыкта ярым буҗра ясап, авылны әйләнеп уза. Офыктагы урман өсте тиш-тиш булып күренгәнлектән, бала вакытта мин аны безнең басу түренә сырты белән салынган мәхәббәт пышкы дип белә идем. Менә ниһаять, шул сихри дөньяның бер почмагына алып кереп мине бастырдылар. Күзгә ташланган иң беренче нәрсә күч-күч булып утырган абагалар иде. Булар иксез-чиксез, булар серле дә, куркынычта иде. Аннан миңа карт имән бутагында утырган бер кошны күрсәттеләр. Ул ахрысы миннән бик аз гына кечкенәрәк иде. Мәче башлы ябалак. Аның бите миңа кеше бите булып күренде. Безнең урамда әллә ничә карчыкның, бер-ике картның бите нәкъ шундый. Бутак сыныклары ыргытып, аны куркыттылар. Саргылт сыры иләмсез канатларын җәеп, бутактан күтәрелгәндә минем өскә җил бәрде. Ул салмак очып эчкәрәк кирип китте. Ул көнне безнең урманда бүтән кошлар сайрый иде. Агачлар арасыннан күктән музыка ява, бүтән нәрсә зыңгылдап, яңгырап, шатланып тантана итә иде. Ахырдан берничә еллар узгач, мин уфаллар арбасы белән бу урманнан утын ташыдым. Абагалар беткән, мәче башлы ябалаклар да күренми иде. 1947 елда Ашхабадта җир тетрәде. Шунда безнең урманга леспромхоз килде һәм бездән агач озаттылар. Ашхабадны торгызыр өчен урман кисүчеләрнең лозунгысы шушы иде. Леспромхозның шунысы ярый, күпме киссә шуның кадәр утыртып китә. Әмма соңгы елларда айрым кешеләр кулына дружба пычкысы килеп керде. Дуслык пычкысы урман өчен зур дошман булып чыкты. Урман сирәгәйде, анда киек кошлар бетте. 1933 елларда исә әле анда тилгәннәр, урман тавыклары, төлке, куян, бүре, ябалаклар, күке, тукран һәм башка җанияләре тулып ята иде. Торна елгасы дигән урында язын торналар туктап бала чыгара иде. Урманнан бөркет килү үзе зур вакыйга була иде. Бөркет гадәттә җәйге иртәдә, кешеләр йокыдан торганчы ук авылга килә. Ул ындыр арты тирәсендәге берәр багана башына, узган елдан калган кибән искерт өстенә әвәслек абзар түбәсенә утыра. Кешеләр аны күрмиләр, әмма каралты кураны ачып кушкыртны чыгарсаң, кушкырт шунда ук борчыла, курку авазлары сала. Авылга килгән бөркетне авылның бүтән кошлары сизә. Бүрене дә шулай. Бүре көзге томанлы төннәрдә, язгы иртәләрдә килүчән. Авылда шундый кичләр була. Бүтән дөньяны дымлы томан чорнаган, йорт тәрәзәләреннән анда-санда гына кечкенә саргылт утлар күренә. Дөнья тын, куркыныч. Җир шары шушы билгесез томан эчендә әкрен генә, тигез генә шаулап әйләнә сыман. Син аның әйләнгәнен тоясың. Менә шул вакытта авыл читендә кинәт кенә бер эт елап өрә башлый. Авыл җанлана.
it тавышына башкалары да кушылып, бүтән авылда it концерты башлана. Йортларның ишекләре шыгырдап ачыла, кешеләр абзар кураны бер әйләнеп керәләр, абзарда сыер авыр гына мышнап ала, фонарь яктысында сарыкларның күзе гәрәбә булып яна, алар куркышып, табырдашып, берсен-берсе бәреп, абзар стенасына сырышалар. It елый-елый баскыч астына кирип китә. Әйтерсең ул хуҗасыннан сорый: "Йоклама, йоклама, бүре килде, авылда бүре бар. Монда кирсә иң беренче мин алачак ул, мине сакла, мин сине саклармы?" Безнең авылда исә этләр бик сизгер. Урманлы җирдә шунсыз мөмкин түгел. Бер этне хәтерлим. Абзарда сарык бәтиләгәнендә сизә һәм чоланга килеп өреп хуҗаларны уята иде. Ул хуҗалыкта бер кайчанда январь-февраль бәтиләре өшеп үлмәделәр. Бүре шулай бүтән авылны дерселкетә дә китә. Киткән була. Этләр бичара бик зур эш эшләдек дип бер-берсенә соңгы сәлам биреп алалар да йокыга яталар. Әмма бүре басу түрендә төн уздыра да, соры томанлы юыш иртәдә әвәслек тирәсенә килеп чыга. Анда иртәрәк чыккан казүрдәк, кичтән адашып кунган сарык фәлән булмый калмый. Кайвакыт ат саклаучы малайлар әсәрешеп куркынып, ат чабып авылга кайталар. Фәлән атның арт санын бүре умырган, фәлән тайны бүре алмакчы булган, атлар урап алып кына саклаганнар. Мондый сүзләр еш ишетелә иде. Безнең бабаларыбызның мәҗүсилек заманында бүре культына табынган булу ихтималын фольклорчылар еш әйтәләр. Шулайдыр, шулай булгандыр. Бүредән курку белән бергә халык күңеленең бик тирән төбендә бу хайванга курку катыш яшерен ихтирам, олылау хисе ятканын белмибезмени? Кичә төнлә бүре килгән дип иртәгесен сөйләнгән хәбәр шым катыш серлелек, зурлык, әһәмиятлелек белән йорттан йортка йөри иде. Бүре килгән. Әйтерсең кабереннән торып борынгы баба, изге ата килеп киткән. Ә без берни белми йоклап ятканбыз. Мондый шумлы ихтирамны мин Об буендагы бер татар авылында аюга карата сиздем. Аю төнлә тайгадан чыккан да, авылга килеп берәүнең бурабзар ишеген вата башлаган. Көче җитмәгәч китеп барган. Иртәгесен бу хәбәр йорттан йортка тапшырылды. Урам почмакларында сөйләшеп торулар, капка төпләрендә аз сүз белән фикер алышулар булды. Ишеттегезме? Узган төн бабай килгән икән. Бу җитди тын сөйләшүләрдә мин шулай ук борынгы бабаларның ерак гасырлардагы рухи авазларын ишеткәндәй булдым. Бала чакның бүрегә бәйле куркыныч төннәре, дәһшәтле кичләре, әкиятләре күп булды. Безнең авылда бабалардан калган бүре капкыннары, юл йөргәндә янда тота торган кистәннәр, үкчәсенә бозау тиресе каккан киң чаңгылар, тауга менгәндә тиренең мехы кире шудыртмый. Тагын әллә ниләр бар иде. Бабалар күрәсең аю бүре белән әвәррәк килеп яшәгәннәр. Капкынга эләккән бүренең аягын өзеп качуы, төнге юлда ат каршына чыгып утырган бүреләрнең ат хуҗасын ничек иза чиктерүләре турында әллә ниләр сөйлиләр иде. Мин бик кичкенә идем әле. Урман эчендә Бимәр авылы урыслары бүрене төрек көе тоттылар. Авылга бүре килеп бик җафалагач, бер аучы үзенең бакча артындагы иске кыйысы өстенә төнгә ит куйган. Кое өстендәге алдаучка бүренең килеп керүе булган, чирек токтасынып бүре кыйга ягылып та төшкән. Ул бүренең алдануын кызгану хисе белән сөйләгәннәрен хәтерлим. Буранлы кышның бер көнендә авылда хәбәр таралды. Тире җыючы Низамига теге бүрене тунамый нитми китереп биргәннәр. Низаминың улы Габдракыйп шаян күңелле фантазиягә бай малай урамда хәбәр таратып йөрде. Караган өчен 1 тиен акча түлисе диде. Ул көнне аларның капка төбе тулы малайлар булды. Габдракыйп аларны универмагның хатын-кыз аяк киеме бүлегенә керткән шикелле өчәрләп кенә келәткә кертте. Мине ул иң ахырга калдырып үземнегенә кертте. Теләгәнчә кара диде. Мин дөньяда курку катыш зур ихтирам белән бер әйбер янында да шулай каушаганым булмады кебек. Кышкы салкыннарда арт һәм ал аякларын сузып катып калган калын мехлы соры бүренең авызыннан ике яклап кот очкыч таза тешләр тезмәсе күренеп тора иде. Минем күзләремне яшь басты, тын булып торды. Якын килергә куркып, үрелеп кенә бармак өчен бүренең йонына тидереп алдым. Йырткыч булса да, мондый хәлдә ул кызганыч иде.
Аларны әле дә кызганам. Быел кыш авылга кайткач, үзебезнең авылдагы бер аучының бер юлы 2 бүре атканын сөйләделәр. Колхоз фермасында бозаудан бер сыер үлгән дә, тиресен тунагач, түшкәсен басу түрендәге коры елгага илтеп аударганнар. Берәр көн узгач, шул тирәгә якын гына юл ярып машина белән узган шофер егет түшкә бутарлап яткан 3 бүре күргән һәм кайтып аучыга әйткән. Аучы исә ак халатын бөркәнеп, 2 көпшәле мылтыгын асып, шунда китеп тә барган. Берни дә сизмичә кабалана ит умырып яткан бүреләрнең икесен атып та алган. Өченчесе качкан. Бүреләр дә бер катлы була качак. Көпә көндез карлы басуда йөрергә ярыймыни инде. Сугыш вакыты түгел бит. Ирләр бар, аучылар бар. Келәттәге туң бүре түшкәсе кыш буе күз алдыннан китмәде. Хәер, ул заманда безнең әлифба, уку китапларында да бүре, аю, төлке турында байтак языла иде. Мин, мәсәлән, 1 класс әлифбасыннан соңгы уку китабындагы бер шигырьне, ул шигырьгә ясалган рәсемне хәтерлим. Кара күк йөзен ак төртке булып йолдызлар чуарлаган. Кар диңгезенә чумып утырган салам түбәле авыл, бире таба йөгерүче кешеләр, вак малайлар һәм алгы планда телен янга чыгарып, койрыгын бот арасына кыстырган усал бүре ясалган. Кышкы кичләрдә китапның бу битен ачып укуы айрыша куркыныч була, әмма гел шуны укыйсы килә иде. Ул шигырьнең авторы кем булды икән? Кышкы төн, салкын, карлар шыгырдый. Салкын, ай салкын дип бүре мыгырдый. Йырткыч хайван ашарга юктан, телен тешләгән бүре ачлыктан. Төн кичкә таба караңгылана, авылга бара уйланып әнә. Бүре авылда, аны күрәләр, этләр, küçüкләр чинап өрәләр. Казык сәнәкләр тоткан агайлар, таяклар тоткан малай шалайлар бүрене куалар. Кышкы буранда тамак ялгап алырга дип килгән бүренең шулай куылып җибәрелүе кызганыч бер ассоциация тудыра иде. Әйтерсең, ул бүре түгел, кабарга бер бөртек ризыгы булмаган гаиләнең озын тәнәфестә йөгереп өенә кайтып аш көе кире киткән кичкенә малае иде. 40 еллар узгач, университетның гыйльми китапханә залында мин үзебез укыган бу дәреслектән ашыга шул битне эзләп таптым. Бу минутта дөньяда миннән дә бәхетле кеше юк иде. Бу рәсем, бу шигырь нәкъ безнең авылныкы, безнеке иде. Кышкы кичләрдә мал карарга абзарга, сыер бозауламаганмы, сарык бәтиләмәгәнме, һәм башка йомыш белән абзар артына чыккан кешеләр еш кына басу түреннән, Масара юлындагы му үзәненнән «Бүре бар! Бүре бар!» дигән йөрәк тетрәткеч авазлар ишетеп керәләр иде. Һәм юлда кешесе булган йортлардан андый вакытта фонарь, кистән белән шул аваз килгән якка чыгып йөгерүчеләр була иде. Мондый хәвефкә очраган кешене йөрәкне сыкратып кызгану һәм шул ук вакытта аның бу хәленә кызыгу, көнләшү хисләре дә була иде. Ул бит тере бүре каршында басып тора. Узак еллар узгач, мин Гётеның бер шигырен немец телендә укып гаҗәпкә калдым. Гёте безнең авыл төнен, безнең балачакны язган. Мин бу шигырьне сүзгә-сүз русчага һәм татарчага тәрҗемә иттем. Томаннарда, тирән ак карларда, кышкы төндә ерак урманда ишетәм мин аш бүрләр улаганын, ишетәм мин ябалаклар елаганын. Шунда мин безнең татар шагыйрьләре нишләп Гёте, Гейне, Байроннарны турыдан-туры тәрҗемә итмиләр икән дип уйлап утырган идем. Безнең урманнар, безнең бүреләр турында әллә никадәр матур шигырь бардыр әле шуларда. Бүрене чынлап торып якыннан мин бары тик 15 яшымда гына күрдем. Октябрьнең йомшак яңгырлы бер иртәсендә без сабакташ Мансур белән педучилищега барырга чыктык. Беренче дәрескә өлгерергә кирәк, ә моның өчен пычрак ярып нәкъ 12 чакрым юл үтәргә кирәк иде. Яңгыр төн буе яуды. Әни әллә ничә тапкыр авыр сулап әйләнеп ятты. Һай, кыя да кыя, бу бала ничек итеп кенә барыр инде, диде. Мин дә начар йокладым. Шулай караңгылы яктылыда әни мине уятты, ашатты һәм узатып калды. Мансур да безгә кереп килә иде. Авыл, капка кыймалар, урамнар, салам түбәле абзарлар барысы да лышкылдап җибегән. Дөнья изелгән, яңгыр һаман сибәли. Тагын аз гына яуса, бу ләҗердек җир йомшап, йортлар, карт агачлар каралты кура шуышып су буена таба түбән төшеп китәр сыман иде. Ат абзарлары тирәсеннән барабыз, яктырып килә. Ат абзарлары янында зур тире сөеме бар.
Яңгырда пішіп дүнияға жылы ис бәріп отыра. Қызғылт сары тау. Шуның янынан біз қырт бұрылабыз да урман юлына чыгабыз. Тирис тауы безне авылдан айыручы. Шулай бу тауны әйләнебрәк, аның янында айруча баткак, авылдан айрылып яткан бер мизгелдә Тирис артыннан нәкъ шул тауның үзе төсле кызгылт сары галәмәт биек торыклы бер эт килеп чыкты. Безнең авылда мондый эт юк иде бит. Масралар этедер, башка авыл эте. Башка авыл эте койрыгын бут арасына тыккан, авызыннан телен бераз чыгарган иде. Кинәт Мансур да, мин дә туктап калдык. Бүре! Икебез бер юлы шулай кычкырдык. Һәм шул вакытта минем тыным булды. Күзне яшь каплады. Соры койрык бездән 10 адым чамасы гына алда юл читенә барды да утырды. Калганын без түгел, инстинкт эшләде. Мансур үзенең чиста бакыр тавышы белән «Бүре бар!» дип сөрән салды. Ә мин юш җиргә иелеп ат тизәге алдым һәм соры койрыкка аттым. Аннан тагын. Ат тизәгенең берсе бүренең алдына ук килеп төште. Күрәсең, ул мондый хурлыкны күтәрә алмады. Турды да юш камыл басуына әвәслекләргә таба китеп барды. Мансур әле һаман кычкыра иде. Ул көнне педучилищеда без генә сөйләдек. Төнлә дә йокы булмады. Тулай торакта без генә сөйләдек, шигереп, әллә ниләр өстәп. Ләкин монысы әле бик кичкенә вакыйга булган икән. Ул кышны бүреләр бик күп булды. Кая карасаң шунда бүре изе иде. Яз җитте. Без инде 2-3 көн сайын кайтып йөри башладык. Училищега юл урман буеннан иде. Бер якта калын стена булып урман сузылган, икенче якта иген басулары. Училищега килеп җитәргә 4 чакрымнар кала, сул якта зур кысыр басу. Ул басуны сугыш башланганнан бирле чәчмиләр, һәм ул язга узган елгы корган биек әремнәре, билчәннәре, шайтан таяклары белән чыга да, җәй уртасына табагына яшелләнә иде. Ә хәзергә ул әле соры диңгез булып, майның кояшлы җилендә дулкынланып утыра. Мин ул көнне әлеге кысыр басу кырыннан ашыгып имтиханга бара идем. Кинәт кенә минем күз алдында табигатьнең бөтенлеге, тигезлеге җимерелде. Нәрсә булды? Мин әле моны аңлый алмыйдым. Шунда мин кысыр басуның ничектер селкенгәнен күрдем. Кай төше селкенә? Ничек селкенә? Моны белеп булмый. Туктап калдым. Йөрәк дөп-дөп тибә. Тикәлебрәк карагач, соры диңгезнең бер урында дулкынланганын, әмма бу дулкыннарның миңа таба тәгәрәгәнен аңладым. Тагы да тикәлебрәк карагач, мин буларның бузау кадәр биек бүреләр икәнен белдем. Берәү, икәү, өчәү, тагын берәү, икәү, өчәү, 6. Я Худа, тагын берәү, икәү, өчәү. Бүреләр кильватер стройы булып 3 звенога бүленеп, әремле басуны ярып миңа таба киләләр иде. Шунда күк йөзендә кояш селкенгәндә итте. Минем күз алларым караңгыланды. Бу моментта бөтен планетада шушыннан да әһәмиятлерәк бер вакыйгада булмагандыр. Урман буендагы кояшлы басу юлында ялгыз бер малай һәм 9 бүре. Минем хәл котылгысыз иде. Чигенергә дә, алга барырга да, җигәр кычкырырга тавыш юк иде, нишләргә? Баш ватарга туры килмәде, чөнки бер нишләп тә булмый иде. Акрынлап айный башладым. Тукта, буларның берсе теге узган көздә мәсхәрә ителгән бүре булса, ул мине һичшиксез хәтерләп калгандыр. Йырткыч хайваннар хәтерле була диләр. Менә хәзер ул булай дип авыз ярып килсә, аһа, юнлаш муен, эләктеңме инде? Теге вакытта үз авылың янында бик калай әтәчләнгән идең. Менә эләктеңме? Яки ул үзе булмыйча аның нәселе булса? Булай уйласалар, аһа, синме ул узган көз безнең кодагыйны, я кияүне шайтан белсен, мәсхәрә иткән, ат тизәге ыргыткан бит ул аңа. Һәҗәт кана. Менә хәзер исәп-хисапны үзәбез инде без синең белән. Беренче звено юлга килеп чыкты. Ара 100 метрлар чамасы. Юлбашчы миңа борылып карады. Ничәдер секундлык киңәшмә. Бу миңа әллә ничә минутлар тоелды. Мин әллә ниләр уйлап бетердем. Күрәм, юлбашчы кузгалды. Юлны аркылы ярып, беренче звено яшь наратлы питомникка кирип китте. Икенче, өченче звенолар исә юлда туктап та миңа карап та тормадылар. Күрәсең, юлбашчыдан шундый әмер булган. 1937 елдан бирле аш яшәгән, педагогика, психологиядан башка нәрсәне белмәгән бу юнны буен белән авыз пычратып маташмаска. Моның белән барыбер әллә кем була алмыйсың.
Сөяк белән тамак туймый. Арча ашханәсендәге рагу белән бер инде бу. Алга минем арттан интервал саклаган хәлдә бер изгә генә басып баруны дәвам итәргә. Азимут 345 градус ориентир питомник түбәсендәге лесхоз баганасы. Җыелу вакыты 7:00. Ул көнне мин малайлыктан егетлеккә таба бер адым атладым. Юк, ни генә әйтмәсеннәр, бүреләр кешеләр кебек үк яман түгелләр. Мәсәлән, НКВД кешеләре кебек. Безнең урман гомумән бүрегә бик бай иде. Һәм шуның белән серле дә, куркыныч та иде. Дөрес, бүреләр урманны культуралаштыргач бераз кимеделәр. Шулай да бик күп иде. Шуңадыр инде авылда бүре толыплы кешеләр, юл йөрүчеләр, тегүчеләр байтак иде. Төлке уйный торган орлар. Урманны культуралаштыру 30-нчы елларның башында гамәлгә керде. Шуңарчы ул әле тоташ массив кына булган. Культуралаштыру аны я 100 гектардан торган 1 километрга 1 километр тигез шакмак кварталларга бөлү, аларны номерлау, берничә кварталдан соң зуррак визир юлы ачу, билгеле бер урыннарда канаулы юл, казыган юл яру, кордон, йорт салу, телефон юллары ачу кебек эшләрдән тора иде. Моның барысында безнең авыл картлары эшләде. Урманда кунып ятып, атналар буе кайтмыйча эшләделәр. Урманга баруның үзенең экипировка тәртибе була. Безнең күрше Вәли карта ул булай. Юкәдән матур итеп шакмаклап үрелгән сумка. Вәли карт аны уң җилкәсенә элә. Хәзер халыкара туризм бик нык үскән чорда, чит ил аэропортларында, тимер юл вокзалларында бер илнең гиды икенче илнең интурист вәкиле белән бер-берсен шулай тиз табалар. Уң як җилкәдә күн сумка. Вәли карт сак кеше. Ул 1904 елгы Рус-Япон сугышында катнашкан солдат. Аның сумкасында кайрак, пәке, юкәдән үргән чехол эчендә шешә белән су, шырпы, ашау ризыгы. Билдә балта, бил булган. Визир юлы ачуда айрыша зур мәхәббәт белән эшләгән Шәмсетдин һәм Шакир дигән ике карт хәтердә калган. Безнең авылның картлары тәмәке тартмыйлар, аракы эчмиләр иде. Булар да шундый, эшчән, аз сүзле кешеләр. Икесенең дә билләрендә яссы каеш. Каешка балта кыстырылган. Булар урман кисә, төп чыгара, питомник утырта, канаулы юл кырыен чүп үләннәрдән чистарта, ботак яндыра, квартал баганаларын ясый, кыскасы урманны үз балалары кебек кадерләп, саклап тоталар иде. Кай вакытта алар кичерәк кенә йөк ясап утын, коры ботаклар, агач төпләре сынык-санак төяп кайталар. Каршыларына очраган кеше безнең авылның гадәте буенча утынны кайда төягәннәре белән кызыксына, әмма бу картларның андый вакытта икесенә бер җөмлә булыр иде. Урман бай ул. Урманның һәр почмагында үзенә генә хас ис бар. Шуңа күрә безнең авыл халкы искә айрыша сизгәр. Бу исләр ел вакытына, көн вакытына, һава хәленә карап үзгәреп тора. Парфюмериядә һәм кулинариядә очрый торган бөтен исләр тупланган анда. Менә Тупы урманы. Монда имән, өрәңге. Мондагы иснең иң шәп вакыты көз. Кыштыр-кыштыр куелган өрәңге яфраклары агач төпләренә тигез түшәлә. Җирдә әле җәйдән калган җылы бар. Яфрак белән түшәлгән имән, өрәңге тамырларыннан борынга имән мичкә, укроп, тузлы кыяр исе бәрелә. Ара-тирә борынга җир исе килә. Имән урманындагы көзге җир имән мичкәдә тузланган ак гөмбә исен бәреп утыра. Түбәнрәк төшсәң шыршылык. Кара шыршылар кәүсәләренең төньяк кабыгын зәңгәр сакаллар үстереп бизәгән. Аскы рәттәге калын-калын ботакларын кинәт кенә җиргә таба борып, үз төпләрен үзләре төреп алганнар. Агач төбенә бернинди кар, буран үтә торган түгел. Җәйге өсте көндә шыршы төбендә куе шипр исе,
андый затлы шифрны бары тик Ленинград фабрикасы гына эшли. Әзиреклек, таллыкка килеп кергәч, иң беренче эшең борыныңны кашу була. Аның көньяк агачларына гына хас булган дарчин кебек кырыс, әмма затлы исе күзгә дә биткә дә бәрелә. Борын юлларын кытыклый. Юкәлек. Юк, мондагы ис бүтән бер урманда да була алмый. Монда яңа сугылып, кичә тарттырылган будай оныннан пешерелгән кабартма исе. Бары тик шул ис кенә килә. Ул төпле арты. Анда кунган төннәр, бүредән курыккан атлар, анда яккан учаклар, ул учакларның көлләрендә пешерелгән бәрәңгеләр, шалканнар, андагы йыланлы сазлыклар, урман тавыгы оялары һәм төлке уйный торган ырлар. Күрше малае Шәйхулла әтисе урынына ат сакларга килеп, төплек артында куна кала иде. Үзе белән ул мине дә алып баргалады. Мин күрәсең бик кичкенә булганмындыр инде. Атларның төне буе гел ашап йөрүләрен аңлый алмыйча гаҗиз булдым. Шәйхулла көлде дә көлде. «Вә дүрәк, ат бит ул, кеше түгел», диде. Аннан ул миңа бер тай тотып биреп, урманнан тайга атландырып кайтырга вәгъдә итте. Мин кызыгам да, куркам да. Әмма Шәйхулла сузды. Мендәрнең ул тай кулын дип әйтми, сокланып иркәләп, мендәр дип кенә йөртә иде. Диде ул. Тоткач настоящийын тотарга кирәк. Безнең авылда чын яхшы әйберне настоящий дип йөртәләр. Һәм ул көзнең моңлы вак яңгырлы бер көнендә мине урманга алып чапты. Күзләре ут булган, борын тишекләре киңәйгән иде. Бүген, диде, мендәрнең настоящие. Урман аланында утлап йөргән атлар арасыннан ул бер юлы 2 мыш тотып килде. Мунчала аркалыктан ялганчы йөгән генә ясады да, мендәр өстенә мине менгереп тә куйды. Үзе дә шундый йөгән ясап 40 мышка атланды. Һәм без авылга табан элдерттек. Дөрес баштарак мин курыккан идем. Әмма мендәр шул кадәр җайлы, шул кадәр йомшак элдертте, 2 чакрымны узганны мин белми дә калдым. Аннан соң миңа иярле атларга атланырга, беренче тапкыр чит илгә чыккач, кыланып гарәп аргамагына атланып йөрергә туры килде. Фил өстендә дә утырып йөрдем, әмма Шәйхулла тоткан мендәр белән урманнан кайтуым мәңге хәтердә калды. Бер генә мотоциклист та, бер генә Жигули хуҗасы да ул мендәрдән алган канәгатьлек хисен кичерә алмыйдыр. Кайтканда без элдертеп кенә Маш яныннан уздык. Маш биек дигән сүзме соң? 40 метрлар чамасындагы биеклектә салынган вышкаларны бездә Маш дип йөртәләр. Машны салган еллар мин әле бик кичкенә идем. Урман буендагы шул калку урынга Маш салучы урыслар килгән дигән хәбәр минем йөрәкне кузгатты. Маш салу, ниндидер тышкы олы дөньяга омтылу дигән сүз инде ул. Без күрәсең бу җиргә күктән төшкәнбездер. Шуңа күрә без гел югарыга омтылабыз, пирамидалар төзибез, манаралар, биек һәйкәлләр, башнялар салабыз, космоска чыгарга омтылабыз. Без чыккан җиребезне эзлибез, бабалар янына менәргә хыялланабыз. Көзге кичләрдә әти мине ындыр арты киртәсенә бастырып, урман буендагы Маш салган җирне карата иде. Анда ут яна. Менә улым, электр уты шул була инде дип әйтә иде әти. Күрәсең аларның ниндидер бер станцияләре фәләне булгандыр инде. Бираздан ул Маш очлайып күккә ашты. Малайларның ул көннәрдә бөтен сөйләгәне шул Маш турында гына булды. Фәттах Рәүфе иң очына менеп әрҗә эченә кирип караган. Әптил Габделфәрте иң очына менеп күлмәген салып очырткан. 2 баскычына менсәң, арча 3 төбендәге кебек икән. Маш 7 секциядән тора һәм аны 7 баскычлы дип йөртәләр иде. Очына менсәң, аяз көнне зәп-зәңгәр булып, Балавыз урманы күренә икән. Казанны шул урман гына каплап тора ди. Дербышки тирәсендәге урманны картлар Балавыз урманы дип йөртәләр иде. Маш янына барганчы миңа 1-2 ел үсәргә туры килгәндер әле. Һәм олы малайлар белән җиләктән кайтышлый, мин беренче тапкыр Машны күрдем. Күк йөзенең бик биек икәнлеген шунда тойдым. Озын-озын чыршы бүрәнәләрне темир күчтил белән ялгап, 7 бүрәнә биеклеге салынган очлы бер корылма зәңгәр күккә ашканда шомлы гына сызгырып утыра иде. Минем шул вакыт шатлыктанмы, әллә бу мәхәббәтлекне кабул итеп бетерә алмауданмы сулышым кысылды. Йөрәгем еш-еш типте. Бу әллә ниткән тылсымлы көчкә ия, ихтирамга ия иде.
Мин әлбәттә 2 баскычтан ары менә алмадым. Өстә кояшлы тыгыз җил уйный, бары тик Ташбаш Габдрәкыйп кенә очына ук менеп күлмәген салып ыргытты. Аның алсу күлмәге җилдә тирбәлә-тирбәлә маштан бераз читкә, бодай басуы кырыендагы күк чәчәкләр өстенә килеп төште. Шуннан бирле бу маш минем йөрәгемнән китмәде. Ул миңа һәр вакыт җанлы, алай гына да түгел, улы җанлы, мехрибанлы, тылсымлы бөек бер шәхес булып тоелды. Адәм баласы һәр вакытта да мехрибанлы улы шәхесләргә мохтаҗлык тоя. Маш гомер буе безнең авыл халкына иптәш, юл күрсәтүче булды. Авылга кайсы яктан гына кайтып кирсәң дә, иң беренче әнә шул маш күренә. Шуны күргәч, салкын бураннар, газаплы карлы юллар җиңеләеп китә, төннәрен урман буеннан узганда машны караңгы күктән сизәсең. Ул мәхәббәт шаулап сине каршы ала, озатып куя. Аның үз чырае, үз бите бар иде. Ул миңа бала вакытта ничектер кайгылы борчулы ананы хәтерләтә иде. Кыскасы, безнең авыл өчен ул кырдагы басу түрендәге бер ана иде. 1956 елның җилле коры бер җәйге көнендә маш ауган. Мин поезддан төшеп урман эченнән чыгуга машны күрермен дип горизонтка күз ташлаган идем, басу түрләре ятим. Баштарак аңламый тордым. Бүтән әйләнә тирәнең яме биткән, җир белән күкне тоташтыра торган мөлаем, кайгылы чырайлы карт ана үлгән. Басу кырларының рәте биткән иде. Шулай мәчет манарасы ишелеп төшкән авылда нәрсәсездер кала. Хезмәт халкының кул көче белән салынган сәнгать әсәрләренең югалуы кызганыч. Безнең авыл табигатын учлап, камилләштереп, бөеклек белән тоташтырып торучы маш инде юк. Халык моңа шул кадәр изге итеп караган ки, маш җимерелгәч, андагы коры чыршы бүрәнәләрен ташып, ярты авылны кышлык утын белән тәэмин итеп булыр иде. Әмма авылдан бер генә кеше дә бер генә йомышка алып кайтмады. Машның коры сөяккә әйләнгән бүрәнәләрен ул машны күрмичә яшәгән үзәндәге күрше авыл халкы утынга ташып бетерде. Бәхеткә каршы каяндыр кемнәрдер килеп, нәкъ шундый ук яңа маш салып киттеләр. Авыл нибары бер җәй машсыз ятим яшәде. Икенче машка да акрынлап күз ияләнде, әмма теге беренчесе йөрәккә якынрак иде. Анысы безнекерәк, балачак истәлеге буларак кадерлерәк иде. Земле мер баганалары, урмандагы тәмәке тарту урыны кебек эскәмияләр, беседкалар 10 еллар, 20 еллар буе торалар. Халык аларны саклап, кадерләп тота. Хәзер таш юллар кырыена темир бетон конструкцияләрдән ышыклану, автобус көтү корылмалары бастырып куялар. Бираздан карыйсың, шуны теткәләп, ваткалап эштән чыгаралар. Землемер баганалары, урман буендагы шитлар күпме еллар буе исән-имин тора. Без кичкенә вакытта, ихтимал бу авылдан безнең беренче чыгуыбыз булгандыр. Басу түренә махсус землемер баганасы карарга бара идек. Андагы дулкынланулар, зур өем уртасында ниндидер серләрне үзенә туплаган хикмәтле багана утыра. Ул багананың шома итеп уелган җиренә көйдерепме, кара буяу беләнме зур түгәрәк печать басылган. Бу печать сине шушы җиргә, шушы басуга беркетеп куйган. Бу җир синеке. Бу багана синең чик сакчың, ышанычың. Кышкы буран көннәрдә ерак басу юлы чатларында, урман пышмакларында бу багана әллә нинди серле булып күренә. Ул бер карасаң кыймылдый кебек, икенче карасаң юл чатына чыгып утырган бүре кебек. Еракта кар диңгезендә сыргылт сары булып утырган ул баганадан сискәнеп, буранда атлар да пышкыралар иде. Бу баганалар безнең якның бизәге, моторлыгы иде. Безнең авылдан чыгып, әнә шул машка, әнә шул баганаларга карый-карый, теләсә кайсы якка 2 чакрым бар, урманга килеп чыгасың. Тик Масра ягы гына кешене читкә алып китә. Ул арча юлы. Анысы кешеләрне солдатка, сугышка озаткан. Анысы яралыларны, сирәк калган исәннәрне авылга кайтарган юл. Башка юллар гел урманга. Безнең урманның матурлыгын, мәгънәлелеген, акылын беләсегез килсә, аның иченә көзге вак яңгыр яуганда кирегез. Вак кына аланнарда 2-3 булып моңаеп утырган печән кибәннәре.
Аларны киртә белән әйләндереп алганнар. Ул киртәләрнең кайрысын пушилар килеп кайызлаган. Карт юкәләр вак яңгыр тамчыларын өсләренә җыеп, акрын гына шыбырдашып утыралар. Әле яфрак бар, әмма инде соңгы атналар. Кайын инде саргайып яфрак куя. Яфрагын куйган кайын чыбыклары күксел шәмәхә слива төсенә керә бара. Бу вакытта авыл халкы аларны җыеп ындыр табагы, урам себерер өчен себерке ясый. Юш киртәле пешән кибәннәре, җиләк исе, шипыр исе бәреп торган коры ылыс түшәлгән чыршы төпләре барысы да калыгып, көзне көтеп уйга калган. Шулар янында көз килгәнне тыңлап тору рәхәт тә, сагышлы да. Киләсе елда да шулай күрешә алырбызмы? Без исән булырбызмы? Урманчы келәймә сугып сезне утынга йыктырмасмы? Чыршы агай, сине йорт бүрәнәсенә дип кисеп, браконьер урламасмы? Сез, пешән кибәннәре, киртә буена килгән бик аяклы, кара ахак күзле бер катлы пошый малайларына, кызларына бездән сәлам әйтегез. Сез, чыбыклы юл буендагы чокырлар, орлар, сезнең инкүлектә төлкеләр уйнаганда сез аларга әйтегез, сак булсыннар, аучы килгәнен сизми калмасыннар. Вак яңгыр сибәли дә сибәли, йөрәккә рәхәт, кан саф, күңел саф. Кычкырып бер җырлыйсы, шушы гүзәл мәхәббәткә гимн җырлыйсы килә. Кара урманның лай уртасында төлке уйный торган орлар бар. Әмма моңа Рәшит Вахапов моңа кирәк. Рәшит Вахапов исә безнең урмандагы бик күп мәхәббәт агачлар һәм киек кошлар кебек бу дөньядан инде китеп барды. Әйдә барыйк, кызлар карыйк. Мин 100 квартиралы йортта торам. Бу йортта яшәүчеләрнең күбесе 50 яшьләр чамасы кешеләр. Күбесенең балалык вакыты сугыш елларына туры килгән, авыр тормышта үскәннәр. Аннан соң бу йортта яшәүчеләрнең күпчелеге авылдан килеп белем алган, зур укыган кешеләр. Фән кандидатлары, булачак докторлар. Әлбәттә, һәрберсенең бер кызы, бер малае бар. Бөтенесе китаптагыча. Ул кыз әлбәттә өендә пианинодан дәрес ала, спорт мәктәбенә йөри, махсус чит тел мәктәбендә французча геометрия өйрәнә. Ясли яшендәге малай инде төнге чүлмәген башына кигән килеш кунак бүлмәсенә килеп кереп әнисен кызартмый, скрипкада Паганининың берәр шак кытыргыч әйберсен уйный. Кичләрен бөтен йорт симфония белән тула. Бер яктан Бетховен, астан Сен-Санс, форточкадан Чайковский ишетелә. Һәр квартираның түр бүлмәсендә пианино. Әйе, кичләрен безнең йорт мәхәббәт бер консерваторияның уку классына охшап кала. Мин бу тавышларны ирексездән тыңлыйм һәм уйлыйм. Әле 40 еллар гына элек чабатага күтәрмә тагып, кырда черек бәрәңге җыеп ашап, күрше авылга 7 еллыкка йөргән малайларның балалары бүген зур якты бүлмәләрдә Бетховенны, Грикны уйный. Никадәр үсеш, никадәр алга сикереш бу. Әлбәттә, минем шул Брамслар, Гриклар арасында бала Мишкин яки алмагачларын ишетәсем килгәләп куя. Ләкин бу теләкне мин кешегә әйтмим. Чөнки искелекне яңалыкка каршы куясың дип, Мирсәй Әмирнең җыелышта язучы малае булган бер философ галименең матбугатта чыгып әйткәннәре бар, һәм мин кешегә белгертмичә генә хәтерлим, искә төшерәм. 38-ме, 39-ме еллар. Авыл тулы ирләр, сатып эшләүче көч. Менә сабантуй вакытлары җитә. Фәлән колхозда фәлән көнне сабантуй икән дигән хәбәр бөтен авылны дерт итеп аякка бастыра. Будайлар юыла, чормадагы каклаган казлар кыймылдый, тәкәләр көтүгә куылмыйча аерым ашатыла. Менә авылга берәм-берәм кунаклар кайта башлый. Ни арада кем хәбәр иткән?
нәкъ шул Сабантуй атнасына кайтып төшәләр. Көкшетаудан Сәлимә белән Ахяр кайткан дигән хәбәр бөтен авылга сәгате минуты белән тарала. Чөнки Ахяр безнең авыл кияве гармунчы. Бер аңарда гына Венский гармун бар. Бер ул гына алмагачларын җиренә җиткереп уйный белә. Бер ул гына урамның билгеле бер турысыннан әдәп саклап кына ялгыз гөрләтеп уза белә. Менә Сабантуйга инде 2 генә көн калды. Инде колхозда даими эштә булган кешеләр генә эш киеменнән йөри. Булар ат караучы, фермада эшләүче, амбар каравылчысы, кәнсәләр дежуры. Алган кешеләр инде чыш-тапыш пешеренәләр. Кичләрен капка төбе тулы кеше, карт-коры ризык карап, тегесен бусын рәтләп йончый, кичтән үк кереп йокыга ята. Бала-чага, егетләр-кызлар уенын күзәтергә су буена чаба. Узган ел гына өйләнгән ирләр әдәп саклап капка төбендәге бүрәнә өстендә кич утыралар. Инде төнгә таба авышып килә. Инде беренче әтәч кычкырды, инде су буеннан яшьләр таралышты, капка төпләре дә бушап калды. Иртәгә эшләр бик күп. Иртүк торып камыр басасы, симергән тәкәне дә иртәгә тәвәккәллисе бар, кибеттән чәй шикәр алырга кирәк. Шул мәшәкатьләргә әзерләнеп дөнья тынып кала. Кинәт, бу фани дөньяның тынлыгы. Кинәт бу тынлыкны кайдандыр бер кылы өзелде. Шуның белән вәссәлам. Бу икән Көкшетау Ахяр үзенең гармунын күтәреп чыкканда, Түбәнуч урамында кыска гына аккорд алган. Әйе, шуның белән төнге авылда икенче тормыш, рухи тормыш башланды. Ахяр гармунны үзенчә уйный. Гармун аның кочагында да түгел, күкрәгендә дә түгел. Ул урамның бер кырыннанрак югары очка таба атлый, гармунын бите турысынарак күтәрә. Гармун аның гәүдәсеннән аерым. Сул кулы белән мехларны сузганда да ул аны янга түгел, гармунны кыйгайтып, телле ягын аска, бакалы ягын күккә каратып бурып бетерә. Аның гармунындагы бакалар кадәр көчле, моңлы басларны бер кайчан да ишеткәнем булмады. Гармун телләреннән бигрәк әнә шул бакалар моңлана, шулар елый торган иде. Ахяр бер генә көй уйнап уза, алмагачларын. Моны хәзер Ахяр төсле итеп бер генә кеше дә уйный алмый. Менә гармун тавышы якыная, аның бакалары үкрә-үкрә елый. Ахяр үзе дә урамның билгеле бер турысында җырлап җибәрә. Үзе уйнап, үзе җырлый ала торган гармунчы ул елларда бик сирәк очрый торган хәл иде. Җырлавы да аның үзенчә. Җырның сүзләре аның өчен һич тә аерым сүзләр түгел, бары тик аерым музыкаль кисәкләр. Шуңа күрә ул аларны теләгән җирендә бүлеп, теләгән авызын кушып теткәләп бетерә. Кыскасы, Ахяр белән гармун кинәт кенә икесе ниндидер бер сихри музыкаль инструментка әйләнә дә куя. Бу инде кеше генә түгел, бу инде гармун гына да түгел, бу татар халкының гасырлар буена килгән моңы, рухи куәте, музыкаль потенциясе, бу татар халкының оркестры, филармониясе, консерваториясе. Урамнан әнә шундый могҗизалы көч килә. Һәм бу көч алдында бөтен төреклек дөньясы сихерләнә. Карт-коры агач караватын шыгырдатып әйләнеп ята, авыр сулый. Сөйгән егете белән үпкәләшеп кайткан яшь кыз бу тавыштан әсәрләнеп мендәрен тешләп кайнар яшь түгә, кичтән генә киленен рәнҗеткән усал каенананың күңелендә шәфкатьле хисләр уяна. Урам кырыеннан Ахяр бара. Су буенда бакалар, баталарда калкалар. Шушы көйнең минем матур итеп әйтәләр биш балталар. Авылдагы бөтен халыкны әсәрләндереп урамнан Ахяр узды. Ул күп җырламады. Югарышка җиткәндә аның тагы бер җыры ишетелеп калды. Әйдә барыйк, кызлар карыйк, өшегерләгәннәрен, ай яз көндә яшен суксын, егет сөймәгәннәрен. Бетте. Нибары менә шулар гына иде. Ул иртәгә дә шулай бер-ике җыр җырлап узар, берсе көнгә дә. Аннан Сабантуйлар беткәч, Ахяр хатынын, гармунын алыр да яңадан бакыр руднигына китәр. Авыл халкы исә аның моңын, аның көен киләсе елгы Сабантуйга кадәр саклар. Бәлки Ахяр үзе дә әнә шул чыклы җылы төннәрдә авыл урамыннан гармунын колак ярына күтәреп, бер-ике узу өчен генә кунак булып кайтадыр. Бәлки ул да ел буе әнә шул якты истәлек белән рухланып, дәртләнеп яшидер. Кем белә?
Сабантуй көнне авылга күрше-тирә авыллардан нәсел-нәсеп җыела. Карт-корыда кызып ала. Сабантуйга барганчы урамда хәрәкәт кызулана, сиртмәләргә төялеп инде китә дә башлыйлар. Бер төрле кеше Сабантуйга бармый. Нәрсәгә ул Сабантуй? Әйе, менә мәсәлән, бөтен кеше дә ахяр булып бетә алмый. Әмма авыл урамының кыл уртасыннан 8 телле тальян белән узасы килә. Бармаклар юанайып каткан, бер басканда 2-3 телне бергә баса, ләкин зыян юк. Көйнең нергәсенә килсә ярый. Хикмәт андамыни. Хикмәт хөрлектә, музыкага мөнәсәбәттә. Менә мин дә бу авыл кияве. Дөрес ахяр кебек яшь түгел, аны кебек серле түгел, аны кебек оста түгел. Ләкин мин дә кияв. Бу минем дә бәйрәмем. Кыш буе колхозда салам ташыдым, яз көне семәнә чыгардым, аннан басу түренә тирес түктем. Мин йөргән басулар хәзер яшел хәтфә белән капланды. Нәрсә? Шушы атнада минем дә бер җын ябагыны кыясым килмиме? Бусын безнең авыл кияве Казиле Гариф сөйли. Чыннан да, ул үзенең тыны беткән 8 телле тальянын өзелер дә итеп тарта. Хәлле хәленчә тегеннән тавыш чыга, әмма Гариф түбән очтагы кайынагаларыннан чыгып китеп югары очтагыларына кунакка бара. Аңа Сабантуй кирәк түгел, менә шунысы кирәк. Гариф кияү урамнан бер үзе тальян күтәреп югары очка узды. Гариф кияү гармунчы, Гариф кияү хөр күңелле кеше. Әйе, яше 40-тан узып килүгә карамастан, бу 38-ме, 39-ме елларда әнә шулай иде. Мин узган елның җәендә Сабантуй вакытында авылда булдым. Ни күрим? Урамның урта бер җиреннән көн өстесендә берәү бара. Кулында кургаксып беткән тальян гармун. Өстендә саргыл толстовка, башында аксыл уңган фетр эшләпә. Гармуннан алмагачлары чыкса да чыга, чыкмаса да чыга. Бу кем? Дип сорадым. Казиле Гариф бит, диделәр авылдашлар. Сабантуйда бер шулай узмыйча калмый ул. Ничә яшь соң аңа дип сорадым. Бер аяксыз ватан сугышы инвалиды көлеп булай диде. Гарифка ничә яшь икәнен кем белсен? Менә без яшь вакытта шушы урам уртасыннан Сабантуй вакытына гармун тартып уза иде ул Гариф. Әле дә шулай. Елына бер тапкыр, гомер буе. Карт бит инде собака. Минем бүлмәмә стена аркылы Брамсның Венгр биюе ишетелә. Күршемнең 9 яшьлек кызы скрипканы ялата гына. Үземнең кызым пианинода дың-дың бәреп Бетховенны уйный. Ә мин уйлап утырам. Брамс бүйек, Бетховен бүйек, ләкин алмагачларын иҗат иткән халыкта бүйек. Шулай булмаса 50 ел буе Казиле Гариф аны Сабантуй көнне урамнан уйнап узар идемени? Сабантуй көнне кич, су буе. Ул кунак кыз, ул кунак егет. Түгәрәк уйынның моның кадәр зур булганы юк иде. Монда үзенә бер дөнья, үзенә бер закон. Син инде йөрәгең җитеп түгәрәк уенга кирдеңме, рәхим итеп аның кануннарына буйсын. Бу язылмаган закон. Моның үзенең ичке тәртипләре бар. Монда син үзең турында җәмәгать сүзен ишетерсең. Сиңа әнә теге таш кишүдән килгән кунак кыз ошыймы? Кемгә булыр икән бу дип баш ватасыңмы? Сабыр ит. Сиңа моны әйтеп бирерләр. Синең кызлар арасында үзеңнең дәрәҗәң ничек икән дип уйлыйсыңмы? Түгәрәк уен өчен бу 2 тиен бер акча. Син бүген моны да ишетерсең. Тик уен биткәнче түгәрәктән генә чыкма. Әйе, чыкма. Түгәрәк кузгалды. Уртада гармунчы һәм егет белән кыз. Буларга түгәрәк халкы бер җыр җырларга тиеш. Аннан түгәрәк хәрәкәттән туктап кала. Уртадагы пардан берсе җавап бирергә тиеш. Бу җәза дип атала. Ямсыз сүз, ләкин ни хәл итмәк кирәк? Әгәр син җырчы түгел икәнсең, бу чыннан да җәза. Аннан шул җәза үтәлгәч, түгәрәк аларга тагын бер җыр җырлый. Шул вакытта уртадагы егет белән кыз үзара сөйләшәләр. Кемнәрне кертәбез? Ди егет. Кыз инде үз ягыннан уйлап куйган була. Бераз киңәшәләр дә җыр туктагач, кыз түгәрәктән бер егетне, егет түгәрәктән бер кызны чыгара. Уен дәвам итә. Әгәр уртадагы егет белән кызның серләре килешсә, алар бер үзлексез сөйләшеп торалар. Әгәр булай гына кеше чыгарганга гына туры килгән булсалар, бер-берсенә яннары белән торалар. Моны түгәрәк халкы бик яхшы аңлый. Әгәр буларның
Уртада беренче очрашулар булса, бигрәк берсе кунак булса, буларга киңәш бирәләр, танышырга әйтәләр, бер-берсенә лаек дип мактыйлар. Кыскасы, һәр ситуациягә җыр әзер. Менә уртада чибәр егет белән көләч кыз. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Мортаза, айлар калыккан дип торам, сез икәнсез уртада. Түгәрәк туктый, кунак кыз җаза үти. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең алларда җырларга сандугач теле кирәк. Түгәрәк тагын кузгала. Егет уңышлы гына җырлый алган кыз белән торуына горурланып, халыкка карый. Янәсе, сиздегезме, кем белән уртада торганны? Ал япкычың ал мәллә, алдында алма бар мәллә, сандугачлар күк сайрыйсың, авызыңда кош бар мәллә. Икенче парны кертәләр. Күрше авыл кызы. Үзебезнең авыл егете. Нәрсәгәдер кырынрак торалар, димәк, егеткә кыюрак булырга кирәк. Ал булсагыз да ярый, гөл булсагыз да ярый, сез икегез пар килгәнсез, яр булсагыз да ярый. Түгәрәк әйләнеп торганда егет кунак кызга бер авыз сүздә дәшә алмады. Кыюсыз. Инде нәрсә дип җавап бирергә? Ләкин егет хитрый. Җырлыйк әле, 10-ны да 9-ны да, мәксәчкәләре күк күрәм, дуслар барыгызны да, дип кутыла. Уен кыза бара. Олы гына яшьтәге берәү уенга килеп керә. Әһә, бу шахтадан кайткан Куддус икән. Ул егет булып йөргән заманда булай ук шәп булмыйдыр уеннар. Хатыны Шәмсия уен читендә иренең пиджагын тотып көлемсерәп тора. Янәсе бар, кир, мамыгыңны коеп кара. Ләкин дә җаным бары бер файдасыз. Минем кулда инде син. Белдеңме шуны? Ялт, Куддусны балдызы белән парлап уртага кертеп бастыралар. Гомуми генә бер җыр җырлыйлар, түгәрәк туктый. Бу шахтер мәхәббәт турында нәрсә әйтер икән дигән сыман су буе тынып кала. Куддус та гармунчага кагып, карлыккан, искергән тавыш белән җыр башлый. Ак Иделдән пароход килә, уралып саллар белән, Сталинга рапорт бирик, уңышлы саннар белән. Әмма түгәрәк аңа җавап бирә. Иртә торып тышка чыксам, клуб уты сүнмәгән, бу нинди күңелләр икән, картайгач сөрелмәгән. Куддусны ай күрде, кояш алды. Бер читтә хатыны Шәмсия генә тантаналы рәвештә елмаеп тора иде. Шәп иттеләрме янәсе? Берничә кыз уен читендә басып тора. Аларга инде игътибар җитмәгән, я нәрсәдер булган, кермиләр. Хор моңа тыныч карый алмый, хор аларга чакыру ташлый. Безнең авылның кызлары аклы күлмәк кимиләр, уйнамаган кызларны да оста бикә димиләр. Шуннан соң я уенга керәсең, я үпкәләп кайтып китәсең. Читтә тору шуның белән тәмамлана. Бераздан тәнәфес була. Егетләр бер читкә китеп тәмәке көйрәтеп алалар. Шул арада кызлар суда сусар үстердем дигән җырлы уен башлап җибәрәләр. Монда инде уртага ялгыз гына керәләр. Безнең авылда бу уен вакытында менә мондый җырлар була иде. Суда сусар үстердем, сусар бүрке тектирдем, Нургали дус, Вәсиләдән сәлам хаты китердем. Аллар алыр үзеңә, гөлләр алыр үзеңә, сөясеңме Вәсиләне, әйтеп бирче үземә. Җавап: егет горур кыяфәттә башын югары күтәрә, билләренә таяна яки шалбар кесәләренә кулларын тыгып гармун көенә селкенә җырлый. Кулымдагы йөзегемнең исеме Галләм түгел, сөям дуслар ялган түгел, кешедән калган түгел. Егет үз урынына бер кызны кертә. Әгәр бу кызның анык кына сөйгән кешесе яки бераз шуалган кешесе юк икән, җыр бераз үзгәртелә. Суда сусар үстердем. Мин сара дус бер егеттән сәлам хаты китердем. Аллар алыр үзеңә, гөлләр алыр үзеңә, сөясеңме ярың бармы? Әйтеп бирче үземә. Кыз да бирешми. Әгәр чыннан да аның хәле шулай мактанырлык ук түгел икән, ул да сер бирми, сүз уйната. Әнә килә автомобиль, төягәннәр дрова, кеше хәлен тикшерергә, каян килде права, дигән була. Икенче берәүнең сөйгәне белән үпкәләшеп йөргән вакыты. Сөям дип әйтер идең, горурлык җибәрми, сөймим дияр идең, эшне бөтенләйгә бузып куюың мөмкин. Шуңа күрә андый категориядәге хәлләр өчендә җыр бар. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Нургали, беләсегез килә икән, белми торыгыз әле. Менә уртага Гөлсәхрә исемле кызны кертәләр. Узган атнада юктан гына тавыш чыгарып Хакимҗан белән бузылышканнар иде. Хакимҗан шуңа үч итеп күрше авыл кызы янына йөри башлады.
Хәзер су буенда бөтенләй күренми. Гөлсәхрә яратудан түгел, ачуын басар өчен инде Хәкимҗаннан соң ике егет белән сөйләште. Хор өчен бу материал. Әнә килә автомобиль, төягәннәр семечка, яр өстенә яр сөясең, бу нинди привычка. Суда сусар үстердем, сусар бүрке тектірдім, Гөлсәхрә дус Хәкимҗаннан сәлам хаты китердем. Аллар алыр үзеңә, гөлләр алыр үзеңә, сөясеңме әле дә булса, җавап бирче сүземә. Гөлсәхрә чая кыз. Җавап ничек кенә бирелмәсен, иртәгүк Хәкимҗанга мәгълүм булачак. Әнә түгәрәкнең кырында гына Хәкимҗанның яшүсмер ике сеңелесе йотлыгып тыңлап торалар. Гөлсәхрә алар белән элек ничек дус иде? Җавап кискен булырга тиеш. Ашыйм алма, ашыйм хөрмә, ашыйм чияләрен дә, үзең түгел сөймим аның фамилияләрен дә. Бу инде карар катгый, шикаят бирелми дигән сүз. Уенның бу төре уртага минем апа Ракиганы чакырып бастыру белән тамамлана. Минем апам авылда иң сылу, иң тыйнак кыз. Халык шулай сөйли. Аның әле уенга керә башлаганына да беренче генә ел. Ул әле тыбумны, тулы булмаган урта мәктәпне бетерде. Шәһәргә укырга китәргә йөри. Аның бик яшертен генә яратып йөргән Әкрәмен кыш көне хәрби училищега алдылар. Алар ичмасам бер генә тапкыр иркенләп сөйләшә алдылар микән? Бигрәк тә яшьләр бит. Апа нәрсә дип әйтер икән? Тукта әле тыңлап карыйк. Сорадылар, сөясеңме Әкрәмне диделәр. Апам үз гомерендә беренче мәртәбә уялып кына түгәрәк эчендә җырлады. Җиделе лампа якты яна магазин алларында, мөмкин булса тотар идем көндә күз алларымда. Әгәр мөмкин булып бу җырны ерак Одессадагы Әкрәм тыңлый алса иде. Дөньяда бу җырга кергән сагышның көчен үлчи торган берәр әйбер булса иде. Безнең якның кызлары, егетләре бик тәмле теллеләр. Әгәр синең яшьләр арасында абруең бар икән, әгәр син кеше күңелен рәнҗетерлек эш эшләмәгәнсең икән, уртага кергәч син ниләр генә ишетмәссең. Достым, уртада торасың, әйләнмиме башларың, язарга торган каләм күк синең кара кашларың. Дускаем кашың кара, каләм каралары күк, сез бит нәселегез белән былбыл балалары күк. Менә шулай кичке уенның башыннан ахырынача яшьләрнең теленнән энҗе коела. Башка якларда ничектер? Әмма безнең авылда ят дигән сүзнең ичке мәгънәсе коточкыч иде. Җитмәсә аның тагы да көчлерәге бар, анысы җиде ят дип йөртелә. Без кичкенәдән җырлап үстек. Уфалла арбасын кара каршы бәйләп 4 тәгәрмәчле арба ясый идек тә, чиратлап этеп төялешеп йөри идек. Менә шунда җырлана иде инде барысы да. Ләкин ни хикмәттер, безнең авылдан бер генә композитор, бер генә опера артисты чыкканы юк. Ул арбада җырлап йөргән малайлар хәзер барысы да колхозның тупкасы. Менә шунда без ят, җиде ят белән таныштык. Баштарак бу бик абстракт көч иде. Чыннан да нинди кеше икән ул ят? Ихтимал, кешелек җәмгыятенең башлангыч чорында ул чит кабилә, чит рукларга карата кулланылгандыр. Аннан дәүләтләр оешкач, икенче бер дәүләт, икенче бер халык мәгънәсендә йөргәндер. Кыскасы, бу төшенчәне безгә әнә шул җырлы уеннар ачып бирергә тиеш иде. Нурмый иртәгә армиягә чыгып китәсе иде. Аны сөйгән кызы белән уртага керттеләр. Нурмый шактый кызган, үзен бик кыю тота. Борчыла. Кызы бик чибәр шайтанның. Син анда 2-3 ел буе айт дивага басып йөргәндә тыныч кына көтеп тора алырмы бу? Моңа бит килгән бер кунак егет сүз катачак. Ярый, үзебезнекеләр синең өчен дип сакласыннар да ди. Куәтле тавыш белән Нурмый җыр башлады. Китәм инде, китәм армияләргә, үзем киткәч ярым кала ятлар тәрбияләргә. Ят синең иң газизеңә, иң кадерлеңә кул сузучы, күз салучы була икән. Тау башында Нәби тавышы ишетелде. Нәби су буена төшкәндә һәр вакыт гармунга җырлап төшә. Горур җырлый. Үз тавышының матур икәненә аның иманы камил. Аннан соң ул нәрсә генә җырласа да, аны игътибар белән тыңлаячакларына шикләнми. Шуңа күрә вәкарь белән генә җырның матурын, мәгънәви яктан куәтлесен генә җырлый. Әнә бүген дә әнә шулай. Алмагачы кырларда парлап яхшы җырларга, 7 ятны үз итәргә, шурт та кушмый кызларга. Бу инде Нурмый җырына җавап сыман булды. Ятның мәгънәсе ул кичне коточкыч тирәнәйде, киңәйде.
Шуның өстенә уен таралып, яшьләр кайтырга чыккач, Нәби тагын бер-ике хикмәтле җыр җырлады. Алма биреп ашатырлар, ашама бәгыркәем, ашатырлар, ташлатырлар, ташлама бәгыркәем. Бу җырда да сүз нигәдер ятлар, явызлар турында бара иде. Нәбинең бүген аеруча моңлы көне иде бугай, ул җырлады да җырлады. Кистем кайын, төядем атлар сайын, яр булмасак дус булырбыз, сер бирмә ятлар сайын. Китәм инде Ташкентга, мин китәм инде Ташкентга, сине ятка ташлыйм да. Шулай ят образы күңелләрдә тәмам формалашты. Без үскән сайын ул образда үсте һәм 41-нче елны ул инде илебезгә басып кергән дошман төшенчәсенә барып кушылды. Шуның белән ятның яманлыгы тагы да артты. Гөрләгән су буйлары тынып калды, шыксыз көз җитте. Сугыш башланганнан бирле булай да бушап калган авылдан сәламәтрәк кешеләрне окоп казырга җибәрделәр. Кая ул җыр, кая сиңа уен? Егетләр сугышта, кызлар урман ишендә окопта. Авылның тыны кысылды. Хәсрәт, сагыш эшкә җыелды. 1 ел үтте, 2 ел. Әле сугышның очы-кырые күренми. Менә бөтен матурлыгы белән 43-нче елның июне җитте. Шул ук таңнар, шул ук сандугачлар, су буенда шул ук чыклы үлән, түгәрәк уен уйный торган урын. Менә бер кичне монда 4-5 кыз төште. Икенче көнне күбрәк. Баксаң 2 ел эчендә авылда 2 оя кызлар өлгергән икән. 2 оя малайлар үсеп җиткән икән. Һәм түгәрәк уеннар башланды. Бираздан буларга инде улыгая башлаган теге тыныч елларда чын егетләрнең көчле кулларын тутып уйнаган кызлар да кушылды. Бу йөрәкне баса икән. Ичмасам, егетең үз яныңда булмаса да исемен телгә алалар. Ичмасам, аның туган авылының, суының исемен телгә алалар. Бу сагышлы йөрәккә шифа. Әлбәттә, уенның нәрсәседер җитми. Тузы чыкмаган аш шулай була. Шикәрсез ишелгән шөгендер чәе шулай була. Ләкин юк ише түгел. Түгәрәктә кызлар, уртага да бер кызны кертәләр. Теге соңгы выпуск малайлар әле уенга кермичә авыз ярып торалар. Да мәсхәрәләре үзләренә күрә түгел. Сугыштагы егетләр кайтса, бураныгызны уйнатырлар иде. Моңсу гына, бер төрле генә җыр. Ямлы таш кишү буйлары, ямлы тәмле шул таш кишү сулары. Янәсе уртадагы кызның сугыштагы егете таш кишү авылыннан шуны искә алалар. Ямлы казиле буйлары. Монысы үз гомерендә Казиледән бер егет белән дуслашкан иде. Каһәр төшкән сугыш аяк чалды. Ярый инде, хәт телгә алалар. Ни хәл итәсең? Менә шул уенның бу төрө туйдыра. Им өчен бер егет булсачы. Икенче уен башлана. Монысында да теге кайчандыр бу кызга тегеләйме, булаймы мөнәсәбәте булган егетнең исемен кушып җырлыйлар. Галимҗаннар су буенда туктаган, су буена туктаган. Рәхилә мәгрифә гарифә, иелми бөгелми матур баса түгелме? Кайчандыр Галимҗан исемле егетнең бик кадерлесе булган Факиһә түгәрәк уртасында иелми бөгелми дигән вакытта ялгыз бии башлый. Бейгән вакытта ул әнә шул Галимҗанлыгына уйлый. Аңа бүтән бер ни дә кирәкми. Кайбер шаянрак кызлар шыпырт кына җырны булай дип тәсибәләр, аны хор эчендә кем әйткәнен дә сизмисең. Туктаган, Факиһә белән йоклаган. Кем белә, бәлки яшьлек мутлыгы белән теге тыныч заманда анысы да булгандыр. Менә үзе хәбәрсез югалды бит әле. Бәлки йоклаган да булыр идең. Кай вакытта төссез генә, тонык кына уен уйнала. Монысының да максаты бер генә. Җай чыгарган булып, әнә теге фронтта йөргән егетнең исемен телгә алу. Хыялда гына булса да кыз белән егетне җырда кавыштыру. Җырның сүзләре дә крестьянча гади. Алай түгел булай ул, арпа түгел будай ул. Миңнисламнарның туенда менә шулай була ул. Шуны әйткәндә уртадагы кыз әйләнеп бии. Икенче җәйдә сугыш вакытында калкып чыккан егетләрне дә уенга ала башладылар. Уенның тавышы көрәйде. Яңа көйләр, яңа уеннар чыкты. Мәсәлән, яшь егетләрне уртага булай алалар. Кызлар түгәрәк булып әйләнәләр, яшь егетләр гамсезләнеп читтә тәмәке тартып торалар. Уртадагы ялгыз кыз янына читтәге теләсә кемне кертергә хорның көче җитми.
«Ну-ка, Миңләхмәт бас әле, ну-ка, Миңләхмәт бас әле». Читтә торган Миңләхмәт тәмәкесен ташлап уртага кирип баса. «Бер әйтүдә ничә баса? Басуын саныйк әле». Бу вакытта ул уртадагы кыз белән биеп әйләнергә тиеш. Яшь егетне шулай әкренләп уенга өйрәтәләр. Сугышка кадәрге түгәрәк уеннарында башлап йөргән өлкән кызлар инде картая башладылар. Яшьләр үскән саен аларга уңайсызрак була иде. Ул арада кайсы егетнең үлгәне, кайсысының гарипләнеп госпитальгә эләгүе турында да хәбәрләр килде. Күңелдә бу уеннар гына төзәтә алмаслык җәрәхәтләр ясалды. Әйдә барыйк, кызлар карыйк. Менә бер көнне бакча башыннан гына уен карарга дип минем апам да төште. Өлкән лейтенант Әкрәм 43нче елда Сталинград янында һәлак булган иде. Апам окоп казу эшеннән кайткан иде. Зифа буйлы, шомыр кара күзле бу кызга сокланмаган кеше авылда юк иде. Менә хәзер инде ул чирләп үлем көтеп йөри. Элеккеге тулылыкның изе дә калмаган. Күзләрендә хаят чаткылары сүнгән. Йөзләре саргайган. Нәрсәгә төшкән ул монда? Бәлки, ул үзенең яшьлек таңында бөрләнә башлап ачыла алмый калган мәхәббәтен эзлидер. Бәлки, ул саташып йөридер. Әллә ул үз гомерендә беренче тапкыр кешеләргә ачыктан-ачык җыр белән әйткән мәхәббәтенең эзләрен сагынып йөриме? Әллә ул гомумән тормыш белән саубуллашып йөриме? Менә кемнәрдер аның янына килделәр, кемнәрдер аны уенга алып керделәр. Бераздан ул инде уртада басып тора иде. Аңа җәза үтәттеләр. Ә ул булай дип җырлады. Аклы ситса күлмәгемнең караласы юк аның. Йөрәгемә кан урнашкан. Тараласы юк аның. Бу апамның халык алдында яшь гомере белән саубуллашуы иде. Шул елны аның гомере өзелде. Аның яшисе килә иде. Ләкин ул дөньяны каргамыйча үлде. Ул еламыйча, ватан өчен, халык өчен эшләнгән эш дип сыкранмыйча дөньядан китте. Халыкның җырлы уеннары турында язганда, сугышның әнә шул рәхимсез корбаны минем күз алдымда тора. Безнең авылның су буендагы уенлы җырлары әнә шулай тормышның җанлы шаһитләре булып сугышны тәмамладылар. Урамда җырлап йөрүгә гадәттә егетләр генә катнаша. Булар урамның тигезрәк, тузансызрак җиреннән җайга гына атлыйлар. Бер гармунчы янында бердән алып 15-20гә кадәр егет җырлап бара. Егетләрнең саны 5-6дан артса, аллы-артлы тезеләләр. Сабантуй көннәрендә рекрутлар йөргән вакытларда 2шәр гармун белән 2шәр кат тезелеп тә урам әйләнәләр. Кичке уенга барганчы, бер кат үзәк урамнарына әйләнеп чыгалар. Урамда йөргәндә авызга тәмәке кабылмый, хәтта эчтәлекле җырлар җырланмый. Авылның мөхтәбәр кешеләре капкасы турысыннан узганда җыр өзелеп тора. Берәүнең өендә көчле авыру булса, алар турысында да җырламыйлар. Җырны бер урамнан барганда бер егет, икенчесеннән барганда икенче егет башлый. Яки кочаклашып тезелгән уңайга чираттан да башлыйлар. Капка төпләрендә кемнәр утыра? Кемнәр турысыннан узасың? Җыр башлаучы егет бу кешеләр белән нинди мөнәсәбәттә? Җырлар әнә шуңа карап сайлап алына. Мәсәлән, капка төбе тулы җиткән кызлар утыра. Монда инде җырның мәгънәлесен, куәтлесен сайлап җырларга кирәк. Монда синең дә, минем дә җанаш утыра. Егетләр андый вакытта айруча тәмле телле булалар. Безнең урам башларында төркем-төркем таллар бар. Безнең илләр сахра җирләр, сөйсәң асыл ярлар бар.
Кызлар бу егетләр үзләре янына туктарлар дип өмет иткәннәр иде, тик гармунчы туктамады. Гармунчы иң дәрәҗәле, иң абруйлы егет. Аның теләгенә буйсынмыйча булмый. Тукта, кызлар үпкәләсә ни хәл итәрсең? Җыр башлаучының теленә шайтан гына төкергән. Урамыгыз матур икән, алма тәгәрәтергә. Хәтерләрегез калгандыр, ничек бәхилләтергә? Алда бер төркем яшь кызлар берәүнең капка төбендәге эскәмиягә тезелешеп утырганнар. Булар әле су буендагы уенга кермиләр. Читтән-миттән шыркылдашып йөриләр. Ләкин ала каргада алачагың булсын. Яшь димә, киләсе җәйгә шулардан да сылу кыз булмас. Бәс шулай икән, рәхим ит, күңелләрен күреп кит. Ак та була, күк тә була буяучының буявы, йөгереп чыгып суырып үбә яшь кызларның уявы. Кызлар шыркылдаштылар, ләкин җыр инде үзенекен эшләде. Ул инде яшьлек мутлыкларына искиткеч үткен ишарә ясады. Кызлык гомеренең серле, мәгънәле, сихри дөньясына чакыру ташлады. Менә алдарак чат буендагы капка төбендә тәмәке утлары җемелдәде. Төркемдәге җырчы егет бу капка төбендә кемнәр утырганын бөтен төкләре белән сизде. Монда аны яратмаган агалы-энеле ике абзый утыра. Бу ачу күптәннән килә, моның эше теге абзыйларның сеңелләренә барып бәйләнә. Арага керделәр. Ну ярый, сез шулай дошман булып яши бирегез әле, ә безне бер нишләтә алмассыз. Чөнки безнең дуслар шундый дуслар, бер-берсен ташламаслар, безнең башлар балык түгел, куырып ашамаслар. Ләкин белеп торыгыз, без кара эшле түгел, кинә сакламыйбыз. Сандугачлар җыелганнар, без алай җыелмыйбыз. Дуска түгел дошманга да без кара коелмыйбыз. Менә шулай капка төбендә, өендә утырган яше карты кызы килене белән сөйләшә-сөйләшә урамнан егетләр уза. Кич белән урамнан җырлап узу егетлек чорының почетлы бер акты. Урамнан гармун белән узган төркемгә халык зур ихтирам, соклану белән карый. Урамнан килгән бу төркемгә атларын читкә борып, атлар юл бирә. Карчыклар капка ягыннан гына борыннарын тыгып, бу төркемне карап кала. Монда көч, монда бердәмлек, монда халык акылы, халык моңы. Бу илдә иминлек билгесе. Бу татар халкының 1000 еллык тәҗрибәсен туплаган шигърият, халык операсы. Кичке уен тарала. Егет кеше өчен иң зур дәрәҗә авылыңда сөйгән кызың булу. Әйе, ул синеке, аңа беркем дә берничек тә кулын суза алмый. Егетләр үз кызларын узата китәләр. Менә бер капка төбендә пар күгәрчен гөрли. Икенчесендә башка якларда ничектер, әмма безнең якларда кызның үз капка төбендә генә утырыла иде. Әлбәттә, әтисе шушы хәлгә түзә торган кеше булганда инде. Менә төн уртасы җитә. Аерылышулар, вәгъдәләр. Шул вакытта урамнан, су буйларыннан ялгыз җырлап кайтучыларның тавышлары ишетелә. Менә шунда инде кешенең бөтен эчке дөньясы ачыла. Егет әкрен генә атлый. Урам тын, эт тә өрми. Сагыш, сагыш. Менә берәү үзенең кызы белән ачуланышып аерылышты. Кызы бик кискен итеп, "Гаеп итештән булмасын. Моннан соң син мине белмисең, мин сине белмим" диде. Арага кемдер кергән. Егет каты хәсрәткә басып акрын гына җырлап кайта. Күп эзләдем, таба алмадым, имән яфракларын. Эзләп кара, тапмассыңмы миннән яхшыракларын. Әнә аргы як урамнан карт егет Гали Әхмәт җырлап кайта. Ул инде болай гына йөри, аның сөйгән кызы Гали Әхмәт читтә йөргәндә аны көтмичә күрше авылга кияүгә чыкты. Гали Әхмәткә бөтен дөнья хәзер салкын бушлык булып күренә. Ул һәр кичне соң гына шулай җырлап уза. Бәгърем, сине төштә күрдем, караватта ятасың. Йөрәгемнең уртасында алсу чәчәк атасың. Авыл юклый, ләкин аның рухи тормышы яши. Иртәгесен көтү куганда карчыклар, хатыннар моны дәвам итәләр. Һай, бу Гали Әхмәтнең үзәкләрен үзүләре һич кенә дә оныта алмый бит Зөләйхасын. Әйтмә дә, сөйләмә дә. Шуның җырыннан соң төне буе йокы кермичә елап чыктым. Урамнан җырлап узу авыл тормышының аерылгысыз бер кисәге иде. Ә көзге пычракларда, салкын каткак урамнарда, мондай вакытта бер урынга җыелып җырлыйлар. Көне буе физик хезмәттә арыган тән ял сорый. Арыган тән карт кешедән түшәк таләп итә, ә яшь егеттән җыр.
Баш, акыл хезмәтеннән арып кайткан галимнең, мәсәлән, кич урамга чыгып җырлыйсы килми, авыл егетенә бу менә дигән ял. Менә көзге кич. Авыл беразга тын тора. Кичке аш вакыты. Ләкин бу тынлык узакка түгел. Бу югары яки түбән учтан гармун теленең бер генә шыңгырдап алуына кадәр генә. Әнә ул сихерле аваз яңгырады да инде. Ни хикмәт, егетләр шунда җыела башлый. Гармунчы әле уйнамый. Әле ул иренеп кенә гармунын ыңгыр-шыңгыр китереп маташа. Әмма барысы да беләләр. Хәзер җыр башланачак. Безнең якларда көзге коры кичләрдә җырлый торган бер көй бар. Бу узын, сагышлы көй. Аны сөйләп аңлатып булмый. Аңа теләсә кем катнашып та китә алмый. Катнашып китү өчен кичкенәдән бу көйнең иң нечкә нюансларын сизеп үсәргә кирәк. Шулай булмаганда, катышсаң да син моны бузарсың гына. Әнә берсе кулларын чалбар кесәсенә тыгып, башын бераз артка ташлады да җырлап җибәрде. Икенчесе җырның әллә кай төшендә генә, сиздермичә генә катышып китте. Өченчесе, дүртенчесе. Бу хорда һәркемнең үз роле бар. Моны берәү дә бүлми. Үзеннән үзе шулай килеп чыга. Берәү җырны башлый, икенчесе җырның билгеле бер урынында катышып китә. Өченчесе җырның ниндидер бер урынында булай гына тавыш биреп куя. Хау-хау дип кушылып, тавышын тәгәрәтә. Русча моны раскатисты дип әйтәләр. Дүртенче берсе билгеле бер урында сызгырып җибәрә. Хәзер сәхнәдән җырлаганда җырның бер үк сүзен ике кеше ике вакытта әйтеп җырлау гадәте бар. Тавыш фразаларының бик азга гына күчү аркасында җыр күп тавышлы, тулырак булып ишетелә. Әлеге көйне җырлаганда да шулай. Монда 2-3 кеше ижекнең 20дән бер өлешенә генә артка калып тавыш бирә. Гадәттә борынгырак, моңлырак җырлар алына. Кәгазьгә төшерсәң бу булайрак килеп чыгар иде. Гармунчы аккорд ала, көйнең ахырын уйнап куя. Берәү башлый. Тал тибрәтә, һау, тал тибрәтә, һау. 2-3 кеше кушыла. Тал тибрәтә алмыймын шул, тал тибрәтә алмыймын. Соңгы сүз бик озакка сузыла. Икенче яртысын алып китәләр. Күз алларыма, харыма. Бу урында төрле фраза белән 2-3 кеше катыша. Китерәм сөйләштерә алмыймын. Җырның соңгы яртысын бөтенесе бергә яңадан кабатлыйлар. Күз аллары һаума китерә, һау сөйләштерә алмыймын. Ачы һәм озын итеп берәү сызгыра. Гармунчы көйнең дүрттән берен боргалый уйнап куя. Бу ниндидер бер сихри хорга әйләнә. Бу көй бигрәк тә көзнең озын коры кичләрендә авылның бер почмагыннан ишетелсә, күңелләрне кузгата. Ярактан тыңлаганда аның көчле дулкыннар ритмы белән тәгәрәп таралуы искиткеч сизелә. Яңа шүриле, саба ягында моннан 30 еллар элек бу көйне шулай җырлыйлар иде. Яшь чакта мин Кәрәнле, Утар, Симет, Шыңар, Мишән егетләре белән военкоматка комиссиягә йөрдем. Товар вагоны түбәсенә тезелешеп утырып, 25 чакрым җир үтеп, Арчага килеп җиткәнче безгә шундый 2-3 җыр җитә иде. Музыка фольклорчысы булсам, мин һичшиксез беренче чиратта Казан артындагы әнә шул көйне язып алыр идем. Военкомат юлында комиссия турып йөрү, армиягә озату, сугышка чыгып китүнең һәрберсенең үз репертуары бар иде. Армиягә алыну, каралып йөрү, китү, озату, булар бөтен авыл халкының игътибар үзәгендә була. 35-40 елларда колхоз идарәләре армиягә китәсе егетләргә искиткеч зур игътибар күрсәтәләр иде. Мәсәлән, сентябрьнең башыннан аларга ял бирелә. Кибеткә кайткан дефицит әйберләр беренче чиратта аларның гаиләләренә җибәрелә. Ниһаять, егетләргә иң соңгы комиссиягә хәбәр килә. Иртәгә комиссия дигән көнне бу егетләр урамны шактый озак әйләнәләр. Идарә аларга урам бирү өчен ат алырга да рөхсәт итә. Иртәгәсен комиссиягә барганда ат арбасына төялеп урам йөриләр. Арбада эчке якка кара-каршы тезләнәләр. Арба башының бер ягында ат тотучы, икенче ягында гармунчы була. Карала торган егетләрнең кызларыннан бүләк кулъяулыклар гармунга тезелә. Җырлаучыларның да кулларында шундый бүләк яулыклар була. Китәсе булгач китәрбез, урман эшләре белән. Бәйләсәләр дә тормабыз, ефәк очлары белән. Ал кисәргә, гөл кисәргә үтмәс кайшыларыбыз. Киләсе ел бу айларда булмас кайсыларыбыз. Шундый җырлар белән авылдан чыгып китәләр. Басу капкасы янында аларны халык озатып кала. Военкоматтан гадәттә кич кенә кайталар.
Алдан берәр олы кеше утырган ат кайта. Кемнәр алынганын, кемнәргә ак билет, кәҗә билеты бирелгәнен хәбәр итә. Бераз соңрак басу түреннән бик көчле җыр тавышы ишетелә. Бу алынган егетләр. Алар шау итеп җырлап авылга килеп керәләр. Туган тумачалары юл чатында көтеп торса да, аттан төшмичә бер кат урам әйләнәләр. Аларның армиягә китәчәге җырларының эчтәлегендә үк сизелеп тора. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява, өй түбәсе калайга, и кызларым каласыз бит, чана шуган малайга. Берәр кыз белән сөешергә өлгергәндерме, анысында эш юк. Иң ахырдан соңгы арба кайта. Монда армиягә алынмый калган бер-ике егет була. Булары шыпырт кына ындыр арты тирәсеннән үз өйләренә таралышалар. Ул көнне алар клубка чыкмыйлар. Алынганнар исә өйләренә кирип тормыйча бераздан клубка җыелалар. Армиягә алынмый калган егетне атларга төялеп авылга килеп керү белән дөмбәсләп алалар. Бу һич тә гаеп ителми. Монда кан чыгару, имгәтү юк, ахырдан ачу тоту, үпкә саклау да юк. 1938 елның көзге бер кичендә мин моны күрдем. Масыра як басудан арча юлыннан гармун тавышы ишетелде. Басу капкасы төбе тулы халык иде. Бөтенесе дә ички бер дулкынлану белән комиссиядан кайтучы егетләрне көтәләр. Менә бер вакыт басу капкасыннан гармуны көртеп 3 арба егетләр килеп керде. Атлар ярсыган, егетләр бераз төшереп алганнар иде. Кемдер мактанып, "Без хөкүмәт кешесе, хәзер безгә нишләсәк тә ярый" дип кычкырды. Арбадан коелып туган тумачалары сөйгән кызлары белән аралаштылар, шау иттеләр. Шул арада бер почмакта шапылдаган тавышлар ишетелде. Ә без малайлар шунда карасак бер егетне әвәләп тә ташладылар. Эш зурга киткәнче тегесе сикереп торды, өенә таба ындыр артлап торып йөгерде дә. Аны куа китүче дә булмады, артык игътибар бирүче дә булмады. Бу гадәт ниндидер 40 еллык булып хәтергә кирип калган. Ләкин еллар узган саен мин бу гадәттә бабалар канының бер талпынуын, кешелек җәмгыятенең инстинкты тибешен күрә башладым. Күз алдына китерик. Комиссиядан соң 10-15 көн эчендә авылдан 30лаган егет чыгып китә. Димәк, авыл бушап кала. Димәк, 30лаган кыз бу ел кышка егетсез керә. Аулак өйләрдә алар моңаешып утырачаклар. Ә шул чагында тегеләр салкын бураннарда, тауларда, чүлләрдә, диңгезләрдә ил иминлеген саклап, мәшәкатьле гомер кичергәндә бер егет Алланың кашка тәкәсе кебек бөтен кызлар арасында бер үзе кәпрәеп йөри. Андый егетне басу капкасы төбендә бер иләп алуны ир кешеләрнең бу җәмгыятьтә төп көч икәнлеген аңлату, хатын-кызларның бер генә кеше игътибарына калу бәласеннән илне сакларга омтылулары дип, тарихи инстинкт авазы дип аңларга кирәктер. Иртәгесен яшьләр җыю башлана. Китәсе егетләр чираттан кунак төшерәләр. Моны кайбер якларда сүрән сугу дип тә йөртәләр икән. Арча артындагы авылларда моны яшьләр җыю дип йөртәләр иде. Алынган яшьләр берничә көн буе урамда гармун белән йөриләр. Менә беренче рекрутның китәр көне җитә. Ул сөйгән кызыннан алган берничә кул яулыкны түйни-түйни тезә. Аны кулында тота. Ат белән урам әйләнәләр. Китәсе егет капка төбендә кеше күргән саен арбадан сикереп төшеп күрешергә бара. Күп кеше аның кесәсенә акча сала, мондай акчадан баш тартмыйлар, бу кимсетми. Кай вакытта егетнең капчыгына ашау әйберсе дә салалар. Китәсе егет мәктәпкә яки укытучысының өенә кирип күрешеп чыга. Монысы әле дә шулай. Юл чатында бер кат күрешкәч, китәсе егет иң соңгы булып арбага менеп баса. Гадәттә авылны чыкканда шул егет җыр башлый. Ахырдан узак еллар буена бу егетне әнә шул җыры белән искә алалар. Кай вакытта үз авылының исемен телгә алып җырлыйлар. Әйдә дуслар, җырлыйк әле, без таш кичү бит әле. Җырлау түгел, еларсың да, таш кичүдән кит әле. 1941-43 елларда сугышка киткәндә дә шулай җырлыйлар иде. 1943 елдан соң андый нәрсә күзгә ташланмады. Чөнки авылда алай зурлап узатырлык егетләр дә, төялеп йөрерлек таза атлар да калмаган иде. Сугышка затканда да якынча шундый җырлар җырланды. Тик кайбер өлкәнрәк яшьтәге кешеләр генә шактый трагик эчтәлекле җырлар җырладылар. Безнең авыл кешеләре юл чатына чыгып киткәндә бер җырны җырламый калмыйлар иде.
Biz uramdan çıqqan şaqta köterildi tumanlar. Ye qaytır biz, ye qaytmabız, sağ bulığız tuğanlar. Qısqası, jir gündəlik turmuşqa toğrılıqlı yoldaş bularaq, avul xalqın voyenkomat işigine kadar uzatıp qoyaydı. Vatan soğuşı yıllarında bu ise bik küplər için soңғы yol, soңғы jırlar buldu. Bizning xalqımızda To'qay aytgancha, qora qarşı jir aytishu ul qadar matur chiqmay. Lakin majlisda jirning iplisingina, qo'noq ko'nglina xush kelirligingina soylab alu xalqimizning nishka ko'ngilli, tiynaq ham tamli tilli ekanligini ko'rsatdi. Mana bizning kurshi G'alimulla qart. Yosh chaqda kurashgan, itikchi, bolta astasi, garmunda o'yni. Kolxozning ombarin, ot abzarlarin, lapaslarin 30-yilda ul tuzigan. Hazır mul turmuşda yaşay, qo'noqqa yuri, majlis jiya. Mana ularning qopqasına ot kelib to'xtay. Men bilib turam. Bu onun tiri jeyushi kiyavi. Lakin men qolganında bilam. 10 minutdan teraza ochilashaq, tag'in 5 minutdan talyan tovushi eshitilashaq, ham ondan jir boshlanashaq. Ham shulay bo'ldi-da. G'alimulla abzining o'zigina bilgan kuyi bor. Ul kuyni бүтән bir kimda o'ynay olmay. Onun barmoqlari to'pas, bir basqanda talyanning 4-5 tilin elektire. Lakin tegi kuychiga jırlaganda ul qiziq jırlay. Ya garmun tovush bire, ya ul jırlay. Aytirga kerak, birsi to'xtagan o'rinda ikkinchisi davom eta bile. Shuning bilan bitta o'zinchalikli bir mo'ng tuva. Ya, nelar jırlaysan ul? Ul mana bulay jırlay. Ay hay kiyav kilularing, ishik din kirularing lay. Alla nidin ortiq bo'ldi seni bir kirularim. Shab aytdi qartlash. Lakin bu boshig'ina ekan hali. Ay hay kiyav sen o'zinglay. Qoshing din qora ko'zinglay. Inji kibik tish orang din. Saylanıp çığa süzün. Garmun ıngıraştı, qart qızdı. Ay hay kiyav sen ikensin, sen ikenin көрмәдім lay. Senin bilen oturırgay, iligirek bilmedim. Hemmine şulay iretten unlap jir. Ay hay kiyav sen ikensin, şikle ök tishi ikensin lay. Mecliste oturırgay, mirra vay kişi ikensin. Ay hay kiyav yaratamla bir körürge can atam, iki körüp bir söylersem, hasretimni taratam. Belki bu qartning azir repertuarıdır. Көрші bulğanlıqtan men onu türlü meclislerde gördüm. Her birisinde jir bilen jingip çıgaydı. Kişki jirli oyunlar, uramda jirlap yürüler indi bitti. Turmuş şulay özgerişte. Bularını indi hiç de geri qaytarıp bulmay. Söz ol turida barmay. Söz ana şul jirlarını, şul гадәтlerini tarihi material bularak kağızga düşürüp kaldırunun, alarını sahnede xalq көңілінде saqlap qalunun kerakligi turunda gına bara. Jirli oyunlar hem uramda garmon bilen jirlap yürülerinin bituğuna tübendegi haller sebep buldu. Soğuştan soň avulga texnika kirdi. Dünyalar gezip qaytkan yigitler, kişilerin velosipedga atlanıp 50 neçe şaqırım yiraklıqtagı avullarga qızlar yanına yürüy başladı. Texnika oralarını yaqinaytdı. Onda indi uramda jirlap yerge vaqitda qalmaydı. Mototsikl alu modaga kirib ketdi. Avulda mototsikl yoki mashinasi bo'lmagan yigitni butunlay yigitga da sanamıylar. Soğuştan soň iki ratli tüymeli garmonlar köpeydi. Birazdan Qozon, Shuya fabrikalari xromka garmon çıgara başladı. Xromkada oynarga öyrenu talyan bilen çağıştırganda begon sat. Avulda garmonçu köpeydi. Xromka tiz oynala turgan kuylar, büyük kuylarin boshqaruv uchun o'ng'ay. Uzun kuylar qisiriqlandi. Ular da voyenkomatga yürü, armiyaga ketuv uchun mashinalardan foydalana başladılar. Uram aylanu jirlab yürüleri de bite bardı. Klubda köbrek kino ko'rsatila başladı. Yangi zaman yoshlarning albatta kino san'ati yutdi. Klublarga bilyard, shaxmat, tennis ham boshqa o'yin jihozlari olindi. Jay kunlarında klub bakşalarında voleybol oyunları uyushtirila başladı. Şulay etib, ot adımına akrinlab jirlab yürüge qurulgan bik köp yo'llar көміліп qaldılar. Zaman o'zining yangi yo'llarin tudira bara. Oyun jirlari ham uram jirlari ise yoshlarda o'z avuluna, o'z tufrag'ina muhabbat tarbiyalaw bo'yicha uzoq yillar foydali xizmat etdilar da, tarix sahnasidan tushdilar. Her narsa og'ishda, her narsa o'zgarishda. Turmushning qonunlari shunday.
Мен bu yazmalarımni tamamlab o'tiram. Көрші kvartirada radio qabızdılar. Onda яңа zaman ovozi bilan sug'arilgan klassik muzika g'alibana yong'irab bo'lmani to'tirdi. Nindi buyuklik, yuqorilik. John Lewis'ning piyesasin Amerikaning hozirgi zamon jaz kvarteti ham qilli instrumentlar kvarteti boshqarar ekan. Men qalamimni qo'yib eriksizdan muzika dunyosina shumam ham ko'zlarimni yumam. Shul vaqt menim ko'z oldima so'g'ish og'irliklarini yengib chiqqan siqranmas xalqim kelib basa. Ana ular talyan garbun bilan ishdan so'ng uramda jirlab yuriylar. Ana ular jirli-jirli suyishalar, qavushalar, bayram etalar. Jir bilan ular izgi vatanni soqlarga so'g'ishqa chiqib ketalar. Jir bilan o'lalar. Lekin ilga yengu jirlari qoldiralar. Olayda şişme baralı. Şişmeler özləri mənim uçlarıma su saldı. Su saldı olar yeşərgə, küçəytib dik susavını. Sibğat Hakim. Safi abzının yurtu uram rədindən bütünləy şitdə. Su boyuna taba bültəyib çıqqan tağ bitində. Uram turmuşu ona qağılmay. Ul bütün xujalığı bala şağası bilən uram turmuşundan şitdə. Özü kolxozun gəşil şəbaqşasını saqlayıb. Soğuşqa qədər həm soğuş yıllarında kolxoz kişir, şügündür, qıyar, pomidor, şalqan üstürə həm küzün xizmət gününə şularını böləydi. Yaşıca bölgən gününü kitə pişirinü. Şügündür pərəməşi, şalqan pərəməşi kişir bükkəni. Hazır bularının birsində oturtmaylar, üstürməylər. Rentabil tügül ikən. Xalıq hazır kibitkə küylənген. Rayon üzəgindən kibitkə kəbistə, pomidor, qıyar kilə. Xatın qız sumkasını tutup şunda çaba. Әмма өзі үстірмәгән яшілшәдән хатын қыз файдалана да белми. Хәзер шөгендер пәрәмәше, шөгендер катыгы, кишер бүккәне, кәбестә бүккәне, шалкан пәрәмәше, шөгендер, шалкан суы дигән ризыкларны әзерләүчеләр бөтенләй юк. Булар истәлекләрдә генә. Бик кызганыч. Сафый абзый үз балаларының сумка тотып кибеткә йөрәячәген уйламады. Хәер, моның өчен аның вакыты да юк иде. Колхоз бакчасын каравыллап, үзенең тау битендәге хикмәтле кыен бакчасын карап ул яши бирде. Рәвеш Мари. Кызгыл бит, зәңгәр күз, очлы ияк. Сирәк сакал. Өстә кызыл сатин күлмәк. Бакча таулы, киртләш. Авылда бүтән мондай бакча юк. Киртләш сайын койма буенда бер умарта, багана умарта. Кемнәр уйган? Сафый абзый моны ата-бабадан калган дип аңлата. Кушамат Ширмеш. Сафый абзый моны бүтән тормышы белән аклый. Ширмеш дигәнгә кимсенмәгәнә түгел, киресенчә шуны расларга тырыша. Кеше мәсәлән, бакчасында бары тик бәрәңге генә үстерә. Безнең авылда әле дә шулай. Ашъяулык кадәр җирдә дә бәрәңге үстерергә тырышалар. Әмма Сафый абзый бакчасында эшләр башкача. Су буенда койма баганасы хезмәтен үтәп бер рәт зирек үсә. Шунда ук бер төп биек кара чыршы. Шунда ук кылмак, таллар. Бөтнек үләне бары тик Сафый бакчасында гына. Кайрылып, дуамалланып үскән, өй урыны кадәр куаклык балан. Тагын әллә ниләр. Буларның кирәклеген, рәтен бары тик Сафый абзый үзе генә белә. Авыл халкы исә аңа сәер кеше дип карап яши бирә. Сафый картның абзарына утынлыгына кергән кеше юк. Аның бакчасына кеше аяк атламый. Чөнки үзләре өчен уялалар. Бүтән кешедә бәрәңге бакчасы. Ә монда Ходай белсен, кыргый оҗмах. Башка кешедә кышчыга Сафый абзыйда. Хатыны да үзе кебек Мөфлихәт үти 5 чакрымлы күрше авылдан.
Bütün şөгыле әлеге күрше авылдагы туганы янына барып хәл белү. Сафый абзый исә буларга берни әйтмәде. Киресенчә, ике кыз туган очрашкач, ул шатланып китә. Келәтенең аннан башка беркем дә белмәгән урыннарыннан кәрәзле бал алып керә, буларны чәйгә утырта да үзе тау башына, шишмәле тауга чыгып чирамгә утыра иде. Ә шишмә гөрли, шурлый. Язын бу тау башына малай-шалай җыела. Аннан соңрак инде язгы ташулар көчәйгән чорда монда егетләр җыела. Язгы кояшка шатланган кызлар кәс-кәс басып бу шишмәгә суга төшәләр. Егетләр тау башыннан Сафый абзыйның кояш җылыткан коймасына арка терәп, алар белән сүз уйнаталар иде. Җәй көне. Җәй көне Сафый абзый шунда. Чишмәне ул карап тора, өстен яба, тамагын чүп-чардан чистарта, әйләнә тирәсендәге чүп үләнне йолка, үзенең хикмәтле, кирәмәтле бакчасына кереп югалганчы, чишмәне бер әйләнә. Аннан көндезге сәгать 12ләрдә чишмә янында хатын-кыз әвәрә килә. Уракчы хатыннар яулыкларын артка чиеп, бит юалар, көлтә бавычлаталар, өстикәгә су тутыралар. Уракчылар кайтып китүгә даңгыр-дыңгыр килеп, кулазак арбага мичкә салган өлкән ат караучы Әхмәт абзый төшә. Башта шишмәдән агып чыккан йырганакка алып килеп, йөгән сабагын ычкындырып, аркалыгын бушатып сызгыра-сызгыра ат сугара. Аннан озын агач саплы кара тимер чиләк белән мичкәгә шишмә суын тутыра башлый. Сафый абзый шунда бик бәхетле була. Кирт-кирт атлап таудан шишмә өстенә үк төшә дә, бәрхет чирамгә җайлап утырып, кәеф сафа кора. Ул караган шишмәнең суын бүген колхозның 70ләгән аты рәхәтләнеп эчәчәк. Сафый абзый шатлыктан кызгылт сары тар сакалын сыпыра. Аның вак зәңгәр күзләренә очкын йөгерә, һәм ул бәхете ташыган кыяфәттә булай ди: "Алайда шишмә бар әле, имә, Әхмәт." Шул ки ул елмаеп кала. Әхмәт абзый исә зур гәүдәсен җайга кыймылдатып, агач саплы чиләк белән мичкәгә су тутырып маташа. Ул гомумән сөйләшергә яратмый, ул эш кенә эшли. Әмма Сафый абзыйның бу чишмәсенең кеше тормышындагы әһәмиятен ул да югары бәяли. Һәм сүзгә гадәттән тыш юмартланып, Сафый абзыйның әлеге лирик чакыруына ул да җавап бирә. Аха. Бу инде туган телгә тәрҗемә иткәндә менә нәрсә дигән сүз. Әйе, Сафый туган, синең бу чишмәң безнең барыбыз өчен дә кирәк. Син дөрес әйтәсең, сиңа рәхмәт. Шишмә тирәсендәге без исемен белмәгән куе яшел үсемлекләрнең сап-сары чәчәкләренә бал корты куна. Шишмә өстендә бүре көянтәсе очып йөри. Әллә каян гына төкле тура быжылдап килеп куна. Әхмәт абзыйның аты бу төкле тураны кигәвен дип белеп тартылып куя. Камыт бавы, бөят күне шыгырдап ала. Сафый абзый елмаеп бәхет чәчеп утыра. Әхмәт абзый да бүген үзенең артыграк сөйләшеп ташлауына кыенсынып калган сыман, һаман әле шишмә инешенә үрелеп яткан атын ачулана. Аты шишмәгә суга төшкән бер кызның чиләгенә үрелеп, авызлыклары белән зыңгырдап, төкле кара иреннәре белән чиләк бавын кыймылдатып ята икән. Әтеге кыз ачуланмый гына түгел, шатлана ук. Халыкның ышануы буенча, ат ирене тигән чиләктән су эчү иң изге эш. Ат эчкән чиләкне шуңа күрә чайкап тотырмыйлар. Ат эчкән чиләктән эчсәң, йокың ачыла. Булачак киленгә исә булар барысы да кирәк. Әхмәт абзый аркалыкны күтәрә, йөгән сабагын тарттыра һәм дилбегәне кулына ала. Аннан мичкә өстенә менеп артын төрткәч, атка дәшә. Аха! Ат моны аңлый. Әйдә киттек, кичен сусап эштән кайтачак синең туганнарыңа, иптәшләреңә бу суны алып кайтып кую, синең белән минем өскә төшкән изге бурыч дигән сүз инде ул. Камыт агачы шыгырдый, мичкәдә су чайпала, арба ераклаша, әмма Сафый абзый бәхетле. Иртәгә шушы вакытта Әхмәт абзый тагын шулай суалырга төшәчәк. Сафый абзый тагын шулай иркенләп чирәм өстендә шишмә акканга хозурланып утырачак. Һәм Әхмәт абзый 2-3 чиләк су алуга, Сафый абзый тирән сулап әйтәчәк: "Алайда шишмә бар әле, име, Әхмәт?" Әхмәт абзый тагын күп сөйләшенә инде дигән бер кичереш белән, әмма Сафый абзыйны яратып, аңа җавап бирәчәк:
Aa. Birazdan kishga taба Шишмә буена вак-төяк кыз бала җыелачак. Анда инде яңа бәрәңге юу, аны пычак белән арчып булмый, чиләк белән шишмә тамагына куялар да шурлап аккан суда дөбердәтеп көянтә башын тыгып болгаталар. Яңа бәрәңге арчыла да бетә. Бүген суйган тавыкны юу, ит юу кебек эшләр башлана. Сафый абзый акрын шыгырдап, билләрен тотып урыныннан күтәрелә. Шишмәгә тагын бер тапкыр карап ала да, үзе өчен генә әйтә: "Алай да шишмә бар әле." Бу шишмә әле дә шулай шурлап ага. Безнең авылдан читкә киткән кешеләр авылга кайткач, әле дә булса беренче чиратта шул шишмәгә төшеп, битләрен, кулларын юалар, рәхәтләнеп суын эчәләр. Дүрт тополь. Әти солдат тормышын сагына. Буш вакыты булган сайын безгә солдат чагында күргәннәрен сөйли. Армиядә алып барган көндәлек дәфтәреннән җырлар укый иде. Үзе солдат вакытын сагына, үзе солдат булып хезмәт иткәндә туган ягын сагынган, белмәссең. Әтинең солдаттан алып кайткан берничә истәлек әйберсе бар иде. Шуларның берсе солдат уставы. Подробная программа обучения молодых солдат пехоты диелгән. Бу китапка патша нәселенә исәнлек теләп дугалар, гарнизон хезмәте, эшке хезмәт, строй әзерлеге, политик әзерлек буенча главалар теркәлгән. Уставны Киев хәрби округы командующие приказы буенча төзегәннәр. Бу китап миндә кадерле мирас булып саклана һәм өйгә килгән кунакларга мин моны һәр вакыт күрсәтәм. Хәзерге заман укымышлысын Достоевскийның 30 томы, Толстойның 24 томы белән гаҗәпләндерә алмыйсың. Мин шуны аңлап бераз гына хәйләлим. Теге уставны тоттырам. Анда мондый сүзләр бар. Получать водку в казенных винных лавках можешь только по записке своего ротного командира с приложением печати. Он же определяет место, куда можно приносить и где пить спиртные напитки. Полезно сказать молодому солдату, что водка к греху ведет. А очень уж понадобилось ему выпить рюмку, чтобы спросился у отделенного, сходил в полковую лавочку и там выпил. Кстати, будет разъяснить им, что в полковой лавочке за 4-5 копеек 2 человека напьются вдоволь чаю и сидят по полбулки, тогда как за те же деньги они могут выпить по рюмке водки без закуски. Устав әнә шундый. Әти үз гомерендә арак эчмәде. Умартачы булганлыктан, ул үзенә кайбер гадәт нормаларын эшләгән һәм буларны закон төсенә керткән иде. Аның әйтүенчә, умарта кортлары кеше тәнендәге тир, одеколон һәм аракы исләрен яратмыйлар. Умарта янына чыкканда шуңа күрә ул юынып, чистарынып чыга һәм битлек кими. Курилка дигән төтен савыты белән файдаланмый иде. Эчүчелеккә каршы нәфрәтне тәрбияләү өчен әтинең конкрет мисаллары була иде. Бер вакыйга истә калган. Көзнең бик ямсыз, кар явып торган сыек пычраклы көнендә безнең өйгә юештән калтыранган, лышма суга баткан чабаталы бер егет килеп керде. Бездән 25 чакрым ераклыктагы бер авылдан икән. Чәйгә утырттылар. Әни аның аякларына коры оек башлар бирде, чабата ыштырларын мич алдына кибәргә куйды. Егетнең әтисе белән безнең әти яшь вакытта бергә мәдрәсәдә укыганнар икән. Әтисе шунда әфиюн эчәргә өйрәнгән. Аннан гомер буе шуның белән иза чиккән. Менә 2-3 көн инде үзенә урын тапмый, газапланып ыңгырашып ята. Эчәренә берни дә юк икән. Шундый көнне ул малайын ерак юлга чыгарып җибәргән. Безнең әти бакчада күп итеп мәк үстерә иде. Теге бәхетсез шуның кабыгын әрәм итмәвен, җыеп баруын үтенгән булган икән. Мәк кабыгында әфиюн бар, шуны чайкап эчә икән.
Түйіншік тұтып күзгі пішірақ юлға қабат шығып кеткен бәхетсіз егітні тәрәзеден қарап барыбыз да ұзатып қалдық. Әти бұл фажиғаға зор ихтибар берді. Мұны гіл иске ала тұрған болды. Хайыр сөз солдат қызметі турында еді бит әле. Ғаиләдә ул төпчек малай булган, әтисез үскәннәр. Әбинең бу малайга өмете зур булган һәм аны ерактагы сатыш мәдрәсәсенә җибәреп, нәкъ 10 ел укыткан. Мәдрәсәне тәмамлауга әти наборга эләккән. Элеккеге Өяз каласы Мамадышка каралырга барганнар. Бер квартирга төшкәннәр. Әтине кырыс холыклы, туры сүзле Халил исемле абзыйсы алып барган. Җиткән егете белән квартирага тагын бер абзый туктаган. Алар да хәрби комиссиягә килгәннәр икән. Төн узын булган, Халил абзый да, әти дә йокысызлыктан интеккәннәр. Ни әйтсәң дә 10 ел мәдрәсәдә яткан татар егетенең патша армиясенә китеп, шинель, дагалы итек киясе килмәгән. Абзыйсы да уфылдап чыккан, энекәшен зур кеше, мөгаллим яки мулла итеп күрәсе килгән аның. Ә монда озын-узак солдат хезмәте. Әмма шул ук төнне бик әйбәт файдаланучы берәү булган. Каралырга әтисе белән килгән егет. Кичтән ятуга ул пыфылдап йокыга киткән һәм төне буе дөбер-шатыр әйләнгәләп, тешләрен шыгырдатып, ыңгырашып, үкерә-үкерә саташып, тубал теккәндәй гырлап, кыскасы, газаплы хезмәт үтәгәндәй тавышланып йоклаган. Иртән сөйләшмичә генә чәй эчкәннәр һәм комиссия йортына киткәннәр. Әти алынган. Төш вакытында башларын түбән иеп квартирага кайтсалар, хуҗаның өстәле янында шау-гөр килеп тегеләр чәй эчеп утыралар икән. Теге абзый: "Синеке нишләде?" "Минем Мөслихетдингә кәҗә билеты бирделәр бит. Малай калды", дип шау итеп әтиләрне каршы алган. Халил абзыйның кыска холкы шунда чыгырдан чыккан. "Тфу" дигән ул, эшләпәсен ишек өстендәге чигә элеп. "Тфу! Синең ул малайыңны нишләп солдат калсыннар? Патша хәзрәтләре нишләсен аның белән? Комиссиядә утырган докторларны дүрәк дип белдеңме син? Янараллар, әфисәрләр дүрәкмени? Моның белән нишләсеннәр алар?" Кайгы әнә шулай солдат горурлыгына әйләнгән. Әти Вильнюста квартирлашкан пехота дивизиясенә эләккән. Патша хәзрәтләре раслаган солдат уставы белән беренче тапкыр ул шунда бәрелешкән. Якшәмбе көнне яшь солдатларны стройга тезеп, чиркәүгә гыйбадәткә алып киткәннәр. Патша хәзрәтләренә, аның хатынына, нәселенә озын гомер теләп гыйбадәт кыласы икән. Бөтен ротада 2 татар булган. Шунда әти, мәдрәсә шәкерте, стройдан чыгып бунт күтәргән. Мөселманнарны чиркәүгә алып керергә сезнең хакыгыз юк. Без үз динебездә дуга укырга тиеш дигән. Мәдрәсә шәкерте үзенең ротный белән ничек сөйләште икән, нинди рус сүзләре белде икән ул. Тавыш зурга киткән. Бер татар солдатының бунты турында полк дивизия штабына кадәр җиткергәннәр. Шулай да җәза бирмәгәннәр. Күпмедер вакыттан соң аларга Гыйльметдин солдат белән икесенә мөселман мәчетенә барырга рөхсәт биргәннәр. Литвада мәчетләр бар. Руслар белән бергә хезмәт итү әтигә күп нәрсә биргән. Ул камил рәвештә рус телен, русларның күп һөнәрен өйрәнеп кайткан. Аның солдат тормышын, яшьлеген искә алып өйдә марш атлап җырлап йөргәнен әле дә хәтерлим. Ул үзенең улы улы, минем абыйны солдатка әзерли иде. Егетнең иң шәбе солдат хезмәтен узганы дип сөйләргә ярата иде. Бу җөмлә минем кулакка кереп, канга сеңеп калган. Һәм мин кичкенә вакытта ук абыйны армиягә алмый калмасалар ярар иде дип котым чыгып кайгырып йөри идем. Абый соңыннан армияне генә түгел, сугышны да беренче көненнән соңгысына кадәр башыннан кичерде. Әтинең бу җөмләсе белән мин әдәбиятта да очраштым. Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар драмасында Биктемир карт улы Нургали белән шулай мактана. Солдатка ди, егетнең ни җиттесен генә алмыйлар, анда егетләрнең иң каймагын алалар. Әти кичләрен солдат җырлары җырлап безгә марш атлап күрсәтә һәм хәрби тормыштан истәлекләр сөйли иде. Шул җырларның көйләре әле дә истә калган. Әмма сүзләрен инде онытканмын. Берсенең текстында «Зака-зака не пойду» дигән сүзләр бар иде һәм кушымтасы марш атлау уңаеннан күтәренке тәмамлана иде. «Ах, моя жонка не годится». Әти өйдә дөрс-дөрс атлап шул кушымтаны айруча кычкырып кабатлый иде. Икенче бер җырында чиркәү кыңгыравының тавышы бар иде. Ул тавышны әти «дром» дип бас белән чыгара иде. Анысы ниндидер бунтарь казаклар җыры иде бугай.
Текстынан бер генә юл истә калган. Разобью я разобью, я сам в Россию уж не пойду, дром. Тагын бер җыр кисәге әле дә колакта яңгырый. Тула я, тула родина моя. Солдат уставыннан тыш әтинең алып кайткан байлыгы истәлек өчен солдатлар биргән открыткалар. Берсенең артына рус егете була язган. Люблю как брата родного. Вот мой адрес. 2-я конная армия, 2-я запасная украинская дивизия, 2-й запасной полк, 1-й маршевый эскадрон. Сергей Сабурову. Открыткалар Париж салоныннан, солдат күңелен кытыклый торган күренешләр белән. Буларның барын без белә идек, әмма әти балаларга андый открыткаларны күрсәтми иде. Солдаттан кайткач, әти Орчадагы русча-татарча 2 еллык школада укыган. Анда татар мәктәпләре өчен рус теле укытучылары әзерләгәннәр. Шулай итеп, аның 2 дипломы булган. Аннан ул бәхет эзләргә чыгып киткән. Элеккеге Самара губернасы Узин өязе Осиновый Гай авылына барып чыккан. Анда бер байның балаларын укыткан. Бу авылда нәкъ 10 елдан соң Зоя Козмодемьянская туган. Узин байы әтине үзендә калырга, әгәр калса аңа үзенең кызын бирергә вәгъдә иткән. Әмма әтине ярлы, җирсез Казан арты тарткан. Бай әйткән: "Кайчан килеп керсәң дә бер кызым, ярты байлыгым сиңа" дигән. Әти Узин байыннан бер тавык йомыркасы алып кайткан. Авыл егете буларак ул бай хуҗалыгындагы бик ире нәселле тавыклар белән кызыксынган. Чит илдән китерелгән бу нәсел тавыгының йомыркасы ире, сары тышлы икән. Әти шул йомырканы үзе чәй эчә торган тәңкәле матур стаканга салып кайткан. Ул йомыркадан чыккан чебешне бик саклап үстергәннәр. Аннан чеби чыгарганнар. Шул нәселне әби башка чыкканда минем әтигә бүләк иткән. Мин туган елларда имеш безнең ишек алдында ире гәүдәле, юан тәпеле кызгылт чия тавыклар әле булган. Әтиге стакан әле дә саклана. Мин аны иң якын дуслар белән өстәл янында утырганда гына серванттан чыгарам. Иң якын кешегә генә шул стаканны бирәм. Әти кайтышлый Мәкәрҗә ярминкәсенә кергән. Казанда Болгар номерларында тукталган. Ниндидер руслар, купецлармы, аңа үзләренең визит карточкаларын бүләк иткәннәр. Шул карточкалар арасында татарча язылган икесен мин музейга тапшырдым. Берсе язучы Мөхәммәд Галинеке, әти аны күрше Курса авылы кияве дип белеп сөйли иде. Икенчесе педагогик темаларга язучы Шура журналының иң актив корреспонденты Габделкаюм Бахмани дигән кешедән. Анысы сатыш мәдрәсәсендә әтинең һәм шул сыйныфта укыган шагыйрь Миргазиз Укмасыйның остазы булган икән. Узиннан кайткан елны әти үз авылында татар балаларын русча укыта башлаган. Әмма бу эшкә ул бераз гына соңга калып керешкән. 1911 елда Ишми ишан данусы буенча Казан артының бик күп яңача укытучы мөгаллимнәре, яңа фикерле муллалары кулга алынган, мәктәпләр яптырылган. Мамадыш өязеннән исправник кушуы буенча Шүриле уряднигы килеп әтине дә кисәтеп киткән. Яңаша укытмаска, вәссәлам. 1911 елның үрәге әле каты булган. Ул арада беренче империалистик сугыш башланган. Әбинең улы улын сугышка алганнар. Хәсрәттән әби башын бәйләгән. Бераздан уртанчы улын алганнар, әби урын өстенә менеп яткан. Озак та үтми әтине алганнар, кече ул. Әби урыныннан сикереп торганда, хуҗалык эшенә тотынган. Әти сугышка барганда Мамадыш өязе Түбән Симит авылы егете Габдрахман Сафин белән бер ротага эләккән. Танышып, дуслашып киткәннәр. Габдрахман сугышка алынганчы Казанда Кәримовлар матбагасында конторщик булып эшләгән икән. Исән кайтсак, сеңелемне сиңа бирәм дип әтине ышандырган. Әти алданрак кайтканда, аны көтеп тормыйча Симиткә киткән. Икенче баруда теге сеңелне алып та кайткан. Аннан күрше авылга күчеп утырып балалар укыта башлаган. Ул арада революция булган. Тәрбия өлкәсендә әтинең берничә таләбе бар иде. Моның 3 пункты хәтердә калган. Ул таләпләрдән мин файда да күп күрдем, зыян да аз күрмәдем. Ялганлама, тик дөресен генә сөйлә. 1944 елда педучилищега укырга кирдем. Малай-шалай тәнәфестә ду күчереп бер сугышып алабыз. Бер вакытны Габделхай исемле малай белән икебез дә отличник, ул староста, мин профорг, шәп кенә уйнап алдык.
Бәхетсезлеккә каршы беребез этте, икенчебезнең терсәге тәрәзәнең дәфтәр зурлыгындагы бер өлгесенә кереп чыкты. Нишләргә? Булай тәрәзәне көн саен аз-маз тишкәләп торалар. Ярый инде, ди Габделхай, хезмәт укытучысы Сабир абзыйга әйтербез дә куйдырырбыз. Ә мин риза түгел. Әтинең еракта калган, онытылган шәүләсе миңа яный. Ялганлама, тик дөресен генә сөйлә. Һәм менә без директор кабинетында. Ни йомыш, дип елмая калын иренле көдрә чәчле директор. Без тәрәзәнең бер кичкенә өлгесен ваттык. Аһа, ярый, барыгыз. Без өстән тау төшкәндәй бәхетле чырай белән кабинеттан чыгып китәбез. Бер көннән безгә менә нәрсә мәгълүм була. Малайларның директорга үз аяклары белән кереп тәрәзә ватканны әйтүе училищеның тарихында беренче очрак икән. 10 көннән икенче нәрсә билгеле була. Габделхай белән безнең октябрь ае стипендиясен тәрәзә ваткан өчен директор приказы белән тотып калганнар. Ялгышмасам, 35 сум ала идек бугай. Дәфтәр кадәр өлге 70 сум. 20 елдан соң өченче нәрсә билгеле була. Директорыбыз ул елларда дәүләт милкен шактый туздырган икән. Урлама, кеше малына, дәүләт милкенә кагылма. Бу кагыйдә безгә тел ачылган шук, дәүләт сүзен аңлаган шук киртләнде. Бер вакыт мәктәптән дәфтәр урлаганда мин моны онытып торырга тырыштым. Чөнки бу актны караклык дип түгел, бер зарури хәл, табигый эш дип кабул иттем. Шуннан соң әтинең бу кагыйдәсе белән гомер буе җәфа чиктем. Гражданский киемне салдырдылар да хәрби формага төрделәр. Төн. Киемнәребезне капчыкка салып, караңгылыкта каядыр атлыйбыз. Якында гына томан эченнән бер нәрсә үкерә. Моны маяк диделәр. Бик якында гына имеш диңгез. Ул вакыт-вакыт ух-ах килгән сыман. Малайлар әйтә, шторм имеш. Мин диңгез тавышын ишетмим дә, гел уйланып барам. Минем тәнемне әле генә кигән өр-яңа тельняшка рәхәтләндерә, минем бөтен киемем яңа. Яңа киемнең хуш исеннән башым әйләнә. Минем бер кайчанда булай бөтенләй өр-яңадан киенгәнем юк иде. Теге елларда кибетләрдә күлмәк, шалбар материаллары аз вакытта әти авыр сулап әйтеп куя иде. Кичкенә улыма флотский күлмәк алып бирәм әле байыгач. Флотский күлмәк, аның нәрсә икәнен белмәгән килеш, минем каныма сеңеп бәхетнең гөмбәзе сыман булып хыялыма керде. Әмма әти аны кигертә алмады. Әти белән әни бакча казыганда мин балчык арасыннан ялтыравыклы бер тимер таптым. Чылбыр кебек ишкән. Мин инде моны чүкиш белән төеп буҗраларга аерырмын дип уйлап та бетермәдем. Әти белән әни йөгереп килеп моны миннән алдылар. Һәм та ух килделәр. Баксаң, заманында әти тарафыннан әнигә бүләк ителеп, соңыннан балалар югалткан алтын брушки икән. 20 еллап балчыкта яткан. Әти минем аркамнан сөйде. Иртәгесен ул Казанга чыгып китте. Моны Торксинга, торговля с иностранцами, биреп улыма флотский күлмәк алып кайтам диде. Мин 2-3 көн үземә урын тапмыйча әтине көттем. Әмма Торксин пробасы түбән дип брушкига бик аз хак биргән. Шуның өстенә кибетләрдә флотский күлмәк бөтенләй юк икән. Теге брушкины әни сугыш вакытында 2 чиләк бәрәңгегә алыштырды. Флотский күлмәкне миңа 15 ел узгач дәүләт кигертте. Бераздан утлар күренде, ниндидер йортка кердек, казарма имеш. Бөлмәләргә тараттылар. 2 катлы буш тимер караватлар, буш матраслар бирделәр. Әйттеләр, ишек алдында фәлән җирдә салам бар, шуны тутырыгыз. Салам без белгән эш, тутырдык. Әмма караватның тактасы юк. Главстаршина әйтә, ишек алдына чыгыгыз, анда такта склады бар, шуның кырыенда вак-тия гарбел фәлән бар, шуларны юнәтегез ди. Ул арада малайлар такта күтәреп тә керделәр. Мин дә киттем. Әмма складка якынлашуыма яшь бер тавыш ишеттем. Стой, кто идет? Мин такта алырга килдем дидем. Стой, стрелять буду. Затвор шыңлады. Мин главстаршина янына кердем. Аннан алырга ярамый икән, дидем. Теге исә пыр туздырып мине сүгә башлады. Ярый дип кем әйтте сиңа, салага? Соң бит ул урлау була. Кем кушты сиңа урларга? Мин бит юнәтегез дип әйттем. Мин тагын чыгып киттем һәм складка икенче кырыйданрак килдем. Шул ук хәл. Стой, кто идет? Стой, стрелять буду.
Әлі отанға 2 сәгатьтә хезмәт итмәгән көй әлбәттә үләсе килмейді. Казармада глав старшина белән минем арада ямсыз аңлашу булды. Әти мине урламаска өйрәтте. Теләсән эшләтегез, мин урлый белмим, дидем. Глав старшина мыекларын чәйнәде. Сиңа кем кушты урларга? Митя, ты с трудоднями деревня Салага, дип әйтте. Мин бит юнәтергә куштым. Гомер юлында мин байтак әйберемне урлаттым. Арада иң кызганычлары китаплар. Шул вакытларда әтине айруча ачык искә ала торган булдым. Дүрт тополь. Укытучы алдында белгәнеңне яшермә. Biraz bilsәң, кул күтәр. Укытучы үзе ярдәм итәр. Монысы аңлау өчен иң кыены булды. Безнең тирән ышануыбызча, укытучы бары тик укучыны тотар, батырыр, икеле ул заманда начар билгесе куяр өчен генә дөньяга килгән иде. Әти исә үзенекен алга сөрде. Аз гына белсәң, укытучыга ярдәмгә кил. Ул бит үз эшенең нәтиҗәсен белер өчен тилмереп класска карап тора. Син ярдәм итсәң, ул сине ташламый. Әти дәресләре гомер буе миңа ярдәм итте. Әти инде олайган, балалар күп иде. Ул инде укытмый, бакчада гына эшли. Кич. Әти идәнгә мендәр салып сузылып ята да, өстәл янында дәрес хәзерләп утырган балаларын тыңлый. Айруча рус теле дәресләрен. Кычкырып укыта. Әйтә алмый торган сүзне яткан җирдән әйтеп җибәрә. Мине иң гаҗәпләндергәне шул иде. Ничек инде ярактан торып китапта ни язылганы белергә. Кай вакытта ул кызып китә дә диктовка яздырта. Ул яздырган җөмләләрдән икесе хәтергә бик нык сеңеп калган. Беренчесе: Если я знаю, что знаю мало, то добьюсь того, чтобы знать больше. Бу җөмлә Владимир Ильич Ленинның чыгышыннан икәнен мин 1937 елгы дәфтәрләрдән белдем. Дәфтәр тышына шуны язалар иде. Әти әйтеп яздыра торган икенче җөмләне мин ни өчендер Горькийныкы дип хәтерләп калганмын. Кемнеке булса да булгандыр, әти яткан җиреннән торып бу җөмләне язган апаларның кәгазен тикшереп, һәрберсенә көн сайын билге куя иде. Җөмлә, минем хәтерем ялгышмаса, менә мондый иде. Жена коллежского асессора Ануфрия Артамоновича, сидя на террасе, потчевала околоточного винегретом. Минем апалар, мин яза белмим, шәрәхәт, гадәттә 3 сүзне яза белмиләр иде. Булар асессор, потчевала, винегрет. Кай вакытта Ануфрима, Онуфрима дип аптырап калучылар да була иде. Ара-тирә әти әйтеп куя иде. Эх, бер марҗа китереп укытырга иде сезне. Бу сүзгә әнидән башка барыбыз да әсәренә идек. Нәрсә? Кем икән ул безне олы дөньяга чыгарырлык марҗа? Әти кай вакытта сүзнең этимологиясе белән дә шөгыльләнә иде. Өйдә укучылар күп, нигә әле эксперимент алып бармаска, нигә әле проблемалы ситуацияләр тудырмаска? Һәм әти идәнгә сузылып яткан килеш проблемалы ситуация тудыра. Ул беренче әйтә. Ул җирнең беренче 2 юллыгы нинди булгандыр, анысын белмим, әти исә ситуацияны соңгы 2 юллыктан тудыра иде. Күпкә түзгән назга түзмичә ятларга каласың. Менә булай булса ничек? Бәлки соңгысы дөрестер. Күп түзгәнне азга түзми, ши ятларга каласың. Мондый грамматика дәресләре безнең өйдә байтак кичләрне ала иде. Орнитология. Кошлар турындагы тикшеренүләрне фәнни яктан өйрәнүне хәзер шулай диләр. Әти кошлардан бары тик сыерчыкны гына өйрәнә иде. Безнең бакчада 4 тополь булып, шуларның берсе йортка якын. Шул топольнең башына авызын көнчыгышка каратып сыерчык оясы куелган. Әтинең бөтен игътибары шул иде.
Фәлән кеше сыерчык оясы куйган, әмма авызын көнбатышка караткан. Балалары иртәнге кояш белән җылынмаса, сыерчык ул оядан игелек күрми инде дип борчылып сөйли иде. Әти һәр язны бер көнне шатланып өйгә керә һәм әйтә: "Үзебезнең сыерчык килгән." Моны без барыбыз да шатланып каршы алабыз. Үзебезнең сыерчык килгән. Үзебезнеке. Әти безгә сөйли: "Сыерчыклар ничек итеп ерак диңгезләр аша күчеп китәләр? Ничек итеп арыган кошларны күтәрә алмыйча бер диңгез пароходы баткан? Ничек итеп безнең сыерчык урта диңгезне кичкән һәм Кызыл диңгез буенда кышлаган? Бездә яз килгәнне сизеп ничек юлга чыккан һәм Татарстан Җөмһүрияте Арча районындагы бер авылда беренче Топель башындагы үз оясына кайтып җиткән." Булар берсе дә әкият түгел. Әти беренче Топельдәге сыерчыкны тотып, аягына ситсадан берәр балдак тегеп җибәрә. Һәм алдагы язда шул сыерчыкны тотып өйгә алып керә. Һәм ситсының урта диңгездә, Кызыл диңгездә никадәр уңганын, төсен югалтканын безгә күрсәтә. Куркынган сыерчыкның аягына яңа ситсадан яңа буҗра киертә иде. Бу вакытта ул бездән бигрәк шатлана. Һәм сез дә мине кебек шатланасызмы дигән кебек безгә карап ала иде. Ветеринария. Әтинең бу өлкәдә азмы күпме мәгълүматы булганын хәтерлим. Аты яки сыеры бәүел итә алмаса, күршеләр әти янына киңәшкә керәләр иде. Андый очракка әтинең җыеп куйган үләне була иде. Бу үлән безнең ишек алдында баскыч төбендә үсә. Исеме мәче борчагы. Шуны кайнатып, шул суны атка яки сыерга эчерсәң, күр дә тор, авыру узар. Кай вакытта агай-ине әти янына килеп зарлана иде. Ат ябыга, ашаткан тәненә ятмый. Әти шул вакытта ул агайның атына режим куя иде. Алдына әрекмәннән башка әйбер куймаска. Бер көн, 2 көн уза, атның эченнән әллә ни кадәр корт коела. Берәр атнадан ат тәнгә ит сала, карыйсың аның инде чакмалары кушыла. Безнең өйдә "Җәгърафия" дигән яшел тышлы бер китап бар иде. Аның тышына глобус төшерелгән. Мин бик кичкенәдән глобус, карта, харита кебек нәрсәләргә гашыйк булып үстем. Миңа географ булырга карталар, координатлар, яшел тирәлекләр, чия таулар, аксыл шүлләр белән эш итәргә иде. Язмыш алай кушмады. Әтинең шул җәгърафиясе аркасында мин дөнья киңлекләренә, атаулар, вулканнар, тайгалар, шүлләр, океаннарга малайларча аларның нинди табигый кырыс-куәткә ия булганын аңламаган хәлдә гашыйк булдым. Гомергә. Ярымшарлар картасы, яшькелт зәңгәр глобус минем өчен изге. Ярымшарлар картасын мин гомер буе эзләдем. Казан кибетендә аны бары тик мәктәпләргә за безналичный расчет бирәләр. Ниһаять мин аны Феодосиядән алып кайттым. Безнең өй байыды. Безгә бөтен дөнья керде. Без инде яңа җир утравы, Камчатка, Патагония, Флорида, Сингапур, Кунашир, Якогама, Оклахома белән генә эш итәбез. Мин дә, улым да бәхетле. Йорт өчен урын сайлаганда әти үзенең күршесе Гыйбадулла карт белән сөйләшеп, аның ындырын алган. Һәм чирек гектарлы урында бакча ясаган. Шул ындырга ул иң башта 4 топель утырткан. Ул топельләр хәзер бик юан һәм бик җәенке. Аларны 5-10 ел сайын кыркып торасы. Әни барлыгы 9 бала тапкан, 5-се үлгән. Аларның кабере дә билгесез. Бары тик берсе, сугыш вакытында окоп казуда чирләп 26 яшьтә дөньядан киткән Ракыйга апаның гына кабере билгеле. Безнең гаиләдән 4 кеше үсеп дөньяга чыкты. Мин хәзер уйлап куям, әти нигә инде 9 яки 10 топель утыртмады икән? Әти мине тәрбияли алмады. Вакыты ул түгел иде. Әмма алда әйтелгән таләпләрнең 3 пунктын йөрәгемә сеңдереп дөньядан китте. Мин әтине хәзер хәтеремне эшкә җигеп кенә күз алдына китерәм. Ул кем иде? Нинди иде? Дуслары кем иде? Дуслары дигәннән 3 кешене телгә алмыйча мөмкин түгел. Беренчесе Яхин Кәрим, мәгърифәтче Таип Яхиннар, композитор Рөстәм Яхиннар нәселеннән. Каяндыр килеп Арча районы Сәҗи авылына утырган. Бу авылны рәсми документларда Мурия Мусич дип атыйлар иде. Әтинең Яхин Кәрим белән аралашуы бакчачылык, умартачылыкка нигезләнгән иде кебек.
Буларның бөтен нәрсә уртак иде. Әтидә сирень бар, Кәрим абыйда крыжовник. Әтидә яңа сорт кызыл карлыган бар, ә ШКМ укытучысы школа колхозной молодежи Яхинда яңа сорт алмагач яки помидор. Помидор яңа төр яшелчә. Аның исеме урыс алмасы. Моны безнең төбәктә Яхин гына үстерә иде. Бакчада әтинең малайларча эксперимент уздыра торган гадәте дә бар иде. Мәсәлән, үсеп килгән кабакка ул бер вакыт тырнап үзенең исемен язып куйган. Кабакны күп үстерә һәм кыш буе кабак бәлеше пешерә идек. 1938 елның кышында сәке астыннан бәлешкә турарга дип бер кабак тәгәрәтеп чыгарсак күрәбез. Әтинең имзасы матур булып кабарып үскән. Әни кабакның ул төшен кисеп алды. Аннан гел шуны кулына алып елый торган булды. Тагын Савелий Петрович, монысы Шүриле авылыннан. Әтинең бар әвәрә килгәне шуның белән. Савелий аңа буяу табып бирә, әти умарта буй. Менә моны бер генә банка бирде Савелий дип, кадерләп кенә тәрәзә рамы буй, йортка затлы ак буяу исе чыга. Бу ис хыялларны әллә кая алып китә. Сары фуражка кигән кызыл битле Савелий күз алдында хикмәтле бер мифик шәхескә әйләнә. Савелий диюгә баш әйләндергеч буяу исе килгән сыман була. Шул буяу исе килгәндә ничектер йортка ям тула. Руска татарга бүлмичә, кулыннан эш килгән гуманлы, юнлы холыклы, дөнья күргән ирләрне ярата, ихтирам итә торган, кызыл битле, сары фуражкалы Савелий елмаеп торган сыман була. Безнең өйгә Савелий Петрович килгәндә, әти бик бәхетле була. Умарталар, рамнар, тәрәзә ишек буяулары белән мәш килә, безне онытып тора иде. Шүриледә Савелий Петрович өендә дә шулай булган икән. Моны миңа инде әти дә, Савелий Петрович та теге дөньяга вакытыннан элек китеп баргач, Савелий хатыны Полина Потаповны сөйләде. Сунгат, дип авыр сулады ул. Какие хорошие люди были. Как они дружили с нашим-то Савелием. Какие пасеки для колхоза поставил наш-то. И как они любили красить. Оконные рамы-то. И наличники, ульи. О, Господи. Әтинең өченче бер дусты арча урысы Петр Степанович иде. Монысы столяр. Кызыл агач остасы. Русча столяр-краснодеревщик. Әти русча татарча школада укыганда шуларда квартирада торган. Шуннан гомергә дус булып калганнар. Савелий Петровичта да, Петр Степановичта да татарга кимсетеп яки үстән карауның изе юк. Әтигә, безнең гаиләгә алар тигез дәрәҗәдә карыйлар. Һич тә руслык татарлык аркасында аерма чыкмый иде. Петр Степановичның йорт җире бик зур булып, алгы йортына ул мастерская эшләгән. Анда балта астасында нинди генә корал булуы мөмкин, барысы да тупланган. Һәм кул белән әйләндерелә торган зур махавиклы верстак куелган иде. Петр Степанович янынан кайткач, әти һич шиксез лапаска чыга. Һәм яңа материалдан нәрсә дә булса ясый башлый иде. Ул ышкылаганда бөтерелеп төшкән йомышкадан лапаска хуш ис тарала, лапас яктырып, ямьләнеп китә. Малай кайчан бәхетле була дип сорасалар, мин бер дә шикләнмичә әйтә алам. Лапас астында әтисе рубанок яки фуганок астыннан ап-ак йомышка бөтеркәләре очырганда. Әтисе шомарта торган яңа тактаның башын тотып, ярдәм итешеп торганда. Хәзер олайгач бу турыда мин еш уйланам. Суд залыннан хәбәр итәләр. Мораль темага газетада мәкалә бастыралар. Фәлән бала әтисенә суккан. Фәлән бала әти-әнисен рәнҗеткән диләр. Мин шунда крестьянча уйлап куям. Димәк, ул ата кичкенә чакта малайына такта ышкылап күрсәтмәгән. Димәк, алар бергәләп яңа тактадан искәмия яки уенчык ясамаганнар. Малай яңа йомышка исен сизми калган. Безнең өйдә еш кына традицион бәйрәм көннәре була иде. Буларны оештыручы, моңа дәртләндерүче әти. Бәйрәмнең берсе бал суырткан көн. Моңа бөтен гаилә катнаша. Иртүк баз өсте дигән саргылт хуш исле уртала ярма бүрәнәдән эшләнгән каралтыда суырту машинасы көйләнә. Һәркем бер җаваплы эшкә билгеләнә иде. Бу эштә тик әни генә катнашмый. Корчакса аңа һәр вакыт бүре уы, аллергия була. Һәм ул шешенеп 3 көн буе урын өстендә ята иде. Бал суырткан көнне безнең ишек алдына күрше күлән керә.
Әти умарта ашканда кортлар дуламый, күршеләргә куркыныч булмый. Күршеләр дә юньле, савыт-саба белән катык каймак тотып керәләр. Безнең сыер юк. Әти исә аларның савытына ахак төсле сыек, хуш исле бал тутырып бирә. Тышы ачык зәңгәр эмальле чүмеч белән алып балаларына чирәйде. Тик ишек алдына чыкканчы авызыгызны гына юыгыз. Кортлар аны гафу итми. Бал суырткан көнне йортка хуш ис тула. Күршеләрдә дә, бездә дә бәйрәм була иде. Бәйрәмнең тагын берсе бакчада алма җыю. Әти авылда бердән-бер алма үстерүче иде. Иртәгә алма җыябыз. Август башларында бер кичне әти шундый хәбәр сала иде. Алма җыю. Һәр агачның үзенә аерым бер тәме, исе. Өстәге ботакларыннан әти саклык белән генә табагач ярдәмендә өзеп төшерә. Ә без йөгерешеп җыябыз. Бер чиләк тула, 2 чиләк, аннан күәс чиләге. Бакча уртасында җыйнак кына кибән, кипкән пешәннән дөньяга хуш ис таралган. Алмалы чиләкләрне шул кибән төбенә китереп куябыз. Кипкән пешән исенә алма исе кушыла да баш әйләнеп китә. Ә җылы кичтә бакча тутырып чикерткәләр чырылдый. Шундый бакча эчендә үскәнгәме, минем хәтер гел искә генә корылган. Әле дә шулай. 15 көнгә башкалага командировкага барган идем. Ял көнне Новодевичье зиратына барып чыктым. Кабер өстендәге һәйкәлләрне карап йөргәндә кинәт кенә шүмәләдәге пешән, әле кибәнгә салынмаган, исе килеп бәрелде. Зиратның буш урынын чапканнар да шүмәлә куйганнар икән. Шуннан кырылдым да беттем. Мин инде троллейбусны да, метро поездында туймадым. Иртәгесен ашыгыч билет алып Казанга кайтып киттем. Бер атна вакытым бар иде әле. Аннан ашыгыч рәвештә авылга. Ярый әле кайтканмын. Бакчабызның пешәнен чапканнар, иртәгәләргә җыярлык булмасмы дип кабартып йөриләр иде. Искә сизгер булу, агач, пешән, алма фәләнгә генә бәйле түгел. Шәһәр урамыннан трактор узганда да мин рәхәтләнеп калам. Без кичкенә вакытта басуга чыгып, җир сөргән трактор артыннан чабулап йөри идек. Күпереп яткан кара җир, куәт иясе машина, аннан чыккан ис, ялан тәпиле балачак, барысы бергә хәтердә калган һәм хәтернең ул пошмагын актарып кузгатыр өчен трактор исе җитә иде. Әйе, пешән исе, пешән кибәне. Атасыз калгач, миңа олы ирләр эшләгән бик күп эшләрне 8-9 яшьтән эшләргә туры килде. Мактанып әйтә алам. 11-12 яшемдә мин бик матурлап, шиш һәм үзәк белән кибән куя, кибән учлый белә идем. 14 яшемдә урман кисәргә өйрәндем. Агачны кундырмыйча, үзең теләгән якка салу шактый зур осталык таләп итә. Ныгып бетмәгән мускуллар белән мин келәймәләнгән бик зур агачларны яккалап урман кистем. Хәзер инде урманны алай кисмиләр. Я төртеп йыгалар да өстерәтеп алып кайталар, я дружба белән рәттән кунганын, кунмаганын сыпырып чыгалар. Агач эшеннән иң яратканым һәм оста белгәнем утын яру гына калды. Кайсы бүкәннең кай төшеннән чапкач ничек ярылачагын әле дә булса әйтеп торып малайны өйрәтәм. Ахырысы бу эшне ул да яратыр кебек. Әти гомеренең соңгы елында мишче һөнәрен үзләштерде. Башта бер останың берәүләргә миш чыгарганын карап торды. Аннан үзебезгә кичкенә миш чыгарды. Аннан колхоз фирмасына зур миш чыгарды. Аннан күрше колхоз фирмасына чакырып алдылар. Безнең авыл нинди генә һөнәрле булмасын, шушы һөнәрне үзләштермәгән. Гомернең гомер буена миш чыгару эше күрше авыл мөрәлеләрдә булды. Әле дә шулай. Миш чыгарасы кеше мөрәлегә чыгып китә. Морҗачы исә мәңгелек чиратта. Фәлән кешедән соң фәлән кешегә вәгъдә бирдем. Вәгъдәне бузарга ярамый ди. Әти яши калса авылда беренче булып шушы һөнәрне үзләштерәчәк иде. Бала вакытымда мин туйганчы уйнап үстем дип әйтә алмыйм. Сәбәбе чормадагы пыяла китап шкафы иде. Ул шкафның астында берничә газета төпләме, журналлар күп иде. Буларын сугыш елларында мичкә яктык. Утын биткән көннәрдә аз-маз җылыны без Йолдыз, Вакыт, Шура, Ялт-Йолт, Аң кебек газет-журналлардан алдык. 5 яшемдә гарәпчә, русча, яңарифчә хәреф таный башлаганлыктан, чормадагы китаплар арасында мин рәхәтләнеп утыра идем.
Ул китапларны мин 5-10 яшьләр арасында актарып битердем. Анда Фатих Әмирханның хаяты, Галимҗан Ибраһимовның картлык көннәрендә, Габдрахман Сәгъдинең әдәбият теориясенә гыйләвә, Габдулла Тукайның 1914 елда чыккан Калын басмасы, Гали Рәхим төзегән Шәрык шагыйрьләре һәм башка бик күп китаплар белән бергә русча Рубакин, Толстой китаплары, яхшы нәселле Сарык, ат, сыер үрчетү турында китаплар, Асия кыйтгасының харитасы бар иде. Монда әллә ничә елның стена календаре саклана иде. Бу китаплар арасыннан минем өчен гарәп, фарсы китаплары гына сер булып калды. Башкаларны мин көннәр буе утырып укып чыктым. Җәйнең кояшлы матур көннәрендә әни мине урамга чак куып чыгара. Бу кадәр өй тавыгы булырсың икән дип тирки иде. Олайгач, ул китапларның каталогын төзедем. Барлыгы 258 китап сакланган иде. Озак еллар үткән. Әти салган йортның карнизында 1916 сәнә дигән язу да инде уңган. Әмма йорт әле дә тора. Алмагачлар, шияләр 1941 елгы салкыннарда биттеләр. Ләкин әти-әни белән үткәргән кыска сроклы бала чакның истәлеге булып, 1916 елда әти утырткан көяз акацияләр, сиреннәр, крыжовниклар, миләшләр тыгыз каралтылы авылда бер оазис булып утыралар. Аз гына җилистеме күккә ашкан 4 топыль шаулый. Ул топыльләрнең нәселе каян килгәндер, аларның кәүсәләре аеруча якты яшькелт, яфраклары бал белән ялтыраган. Аның сары сагызлы бөреләре коелган көннәрдә бакчада парфюмерия фабрикасы күчеп килгән сыман була. Бала вакытта без ул бөреләрдән ислемай ясап карый идек. Кеше үз гомерен 1 елга алдан кайгыртса, иген иксен. 10 елга кайгыртса, агач утыртсын. 100 елга кайгыртса, кеше тәрбияләсен дигәннәр. Әти 10 елга кайгыртып агач утырткан, 100 елга кайгыртып кеше тәрбияләгән. 1955 елда хәрби хезмәттән кайткач, миңа әти укыткан Сикертән авылында мәктәптә рус теле укытырга туры килде. Эш бик авыр, хәзерлегем җитми иде. Ләкин урамнан узганда картлар мине туктаткач, эшнең авырлыгын онытып тора идем. Алар миңа булай дип дәшәләр иде. Син Сөнгать абый малаемыни инде. Ай, яшьчаклар, ул безне урыс сабагына өйрәтте. Бик каты куллы мөгаллим иде, күзебезне ачты. Син шуның малаемыни? Бу вакытта миңа рәхәт, бик рәхәт була иде. Укучы, әгәр син июнь айында безнең авылдан уссаң, безнең бакчага кирип чык. Анда син сап-сары кыңгырауларга төренгән карт акацияләрне, томалып чәчәк аткан канәфер агачларын күреп рухыңа рәхәт алырсың. Әгәр июль башында уссаң, барыбер безнең бакчага кир, чәчәк диңгезен күрерсең. Анда алабай чәчәге, алма үләне, сандугач тәпие, баллы куәт гөрләп утыра. Бакча өстендә баллы һава катлама. Рәшәткә кырыйларында гөләп агачлары, менә без матурмы дигән сыман роза чәчәкләренә бизәнеп хуш ис бөркеп утыралар. Август башында бакчаның бер куены кып-кызыл була, монысы кура җиләге. Бу агачларның барысы да 16 елда утыртылган. Инде җай килә икән, җәйнең теләсә кайсы көнендә безнең бакчаны күреп чык. Анда мәхәббәт тавыш белән 4 топыль шаулый. Аларның шавы тузган, арыган ми күзәнәкләренә ял бирә, кан юлларын иркенәйтә. Нигә инде әти аларны 9-10 төп утыртмады икән? Йылларга иминлек бирсен.
Минем кечкенә вакытта тыңлаган дугаларымның берсе һәм иң еш ишетелгәне шул иде. Без кечкенә вакытта ук еллар бик әллә ни тыныч түгел иде. Моңа без ятлап үскән җырлар шаһит. Кайдадыр Кытайда канлы сугышлар бара иде, һәм без җаныбыз тәнебез белән Кытай хезмәт ияләре ягында, аларның азатлыгы ягында идек. Кайдадыр Испания җирләрендә сугыш бара, ә без җыр аркылы беләбез. Безнең симпатияләр азатлык өчен көрәшүчеләр ягында. Тынычлык, иминлек шулай бик кадерле. Ул безнең халыкның рухына сеңгән иде. Әнә шуңа күрә карчыклар кеше өенә килеп кереп түргә узгач, сәкегә әдәп белән янтаеп кына утырып, булай сүз башлыйлар иде. Хәерле бәрәкәт бирсен йортка, исән-сау торамсыз. Безнең авылда исәнмесез дип түгел, әнә шулай мәгънәле озын итеп сәламләшәләр иде. Ирләр исә урамда очрашканда, йортка кергәндә бик гади сүзләр белән булай исәнләшәләр. Ни хәлләрдә тагын? Тагынның бу урындагы ролен мин әле дә аңлый алганым юк. Яки булай, ни хәлләрдә ятасыз тагын? Мондый исәнләшүдә ниндидер кайгыртучанлык, әдәп, әхлак нормалары чагыла. Тынычлык, иминлек теләү сизелә иде. Исәнләшүнең бу формасы белән бер рус кызы, укытучы, кызыксынган иде. Аларга кергән һәр кеше йорт хуҗалары белән шулай исәнләшә икән. Ул моны күп ишетә торгач, язып алган һәм миннән тәрҗемә итүне сорады. Әмма тәрҗемә итеп күрсәткәч ул шаккатты. В каких обстоятельствах вы лежите? Һәр халыкның үзенә генә хас сүз бизәкләре, сүз әхлак шуклары була. Аларны тәрҗемә итеп маташырга кирәкми дә. Олылар сөйләшеп утырганда да ара-тирә гел әдәп әхлак кагыйдәләре, иминлек теләкләре белдерелә иде. Йылларга иминлек бирсен. Бәндәләрне аш итмәсен. Балаларга тәүфик бирсен кебек изге теләкләр белән сәгатьләр буе самавыр янында сөйләшеп утыралар. Авылның педагогикасы да күпмедер дәрәҗәдә эшләнгән. Гомуми педагогикадан тыш, һәр гаиләнең үзенчәлекле, үзенә генә хас үрнәге, башкаларга тәэсир итү көче бар. Закир абзый мәсәлән гомере буе өендә, ишек алдында, урамда чисталык өчен көрәште. Көздән себерке әзерләп кую аның иң яратып эшләнгән эшләреннән берсе иде. Закир абзый себеркесен тотып урамга әллә ничә чыга. Ишек алдында бер салам яки бер бөртек пышкы чүбе күрсә, тынычлыгын югалта. Йорттагы халыкны сүгә, кыскасы көне буе себерке, көрәк, сәнәк белән мәшкилә. Аларның капка төбе, алар турысындагы урам, тары бөртеге төшсә, шуны табарлык дәрәҗәдә чиста була. Төгәллек, чисталыкка мондый таләпне мин флотта гына күрдем. Анда учебный отрядта вакытта ук безне шулай өйрәттеләр. Плацта бер шырпы табылса, часть командиры безне тезеп куеп булай диде. Ишек алды дуңгыз абзарына әйләнгән. Анда шырпы ята. Ә бүген сугыш башланса, Сугышка кадәр авылда арак эчкән кеше барын мин белмим. Армиягә егетләр китәсе көннәрдә бимәр русларыннан бал сатып алып, ачы бал ясаганнары хәтердә. Күрше авылда бик саран, эшлекле, таза тормышлы бер кеше бар иде. Бары тик аның турында гына сөйлиләр иде. Арча базарында такта саткач, бер читүшкә ала иде, 250 грамм. Квартирага кирип, шуның яртысын чәй ишен аягына салып, ак күмәч манчы башы икән. Калганын авылга алып кайта. Башкача аракы белән чуалган кеше күренмәде. Ни хикмәттер, авыл халкының барысында да кушамат бар иде. Бүре, чыпчык, карга, мәче, поши, кәҗә, сарык, үрдәк, тавык, чеби, әтәч, тәкә, тана, үгез һәм башкалар. Әйтергә кирәк, бу кушаматлар бурын заманнан ук килгән һәм нәсел буенча күчеп тапшырыла бара. Әмма булар шул дәрәҗәдә кешенең характерына, рәвешенә, холык-фигыленә туры килерлек итеп ябыштырылганнар ки, читтән килгән укытучылар класста тәртип бозган, начар укыган балаларга интуитив рәвештә нәсел кушаматын әйтеп ачуланалар иде. Фәләнев, син нәрсә кәҗә шикелле сикереп йөрисең? Фәләнев хурлыгыннан елап җибәрә. Кушамат әйтергә ни хакың бар синең дип укытучыга бәйләнеп тә ала. Әтегесе берни дә белми әле. Фәләнева, нәрсә сарык шикелле аңгырайып калдың дип укытучы такта янындагы кызны ачулана. Фәләнева такта яныннан туп-туры өенә йөгерә. Дәрес биткәнче тегенең әтисе килеп җитә. Прозвание белән баланы хурларга ни хакың бар синең дип дулый.
1939 елда мәктәпкә Әсәдуллин дигән бер егет килде. Һәм авылда кушаматның бик киң таралганына шаккатып, мәктәптә кушаматка каршы көрәш ачты. Кушамат әйткән баланың авызына сугарга рөхсәт итәм диде. 2-3 көн буе класс идәнендә кан тамчылары күренгәләде. Аннан тыелдык. Дөрес эшләгәнме ул укытучы, ялгышмы, анысын педагогика фәне белгечләре әйтер. Әнә, 5 малай үстерә торган такта яручы Әсқи, Әсхадулла абзыйның үзенә аерым бер педагогикасы бар. Малай 5, яшь аралары берәр дә 2шәр генә. Еллар авыр чак, йорт салып азапланган вакыт. Кием салым җитми, кибеткә мануфактура, кием салым ситсыны авылда шулай дип йөртәләр иде. Бик сирәк кайта. Ул арада фин сугышы, кысынкы көннәр. Ә малайлар шук. Дөрес көне буе эшлиләр, чабата ясыйлар. Әмма чабата ясап бу дөньяда бер кемнең дә алга киткәне юк әле. Кич була. Әсхадулла абзый кичен чыгып китә, фәләнне күрәсе бар, иртәге көн өчен тегесен бусын җайласы, сөйләшәсе бар. Әсхадулла абзыйның хатыны өй алды ишеген ачып, төз лапастан зур-зур 3 кочак арыш саламы алып керә дә, тасылдатып идәнгә җәя. Монысы булды пастель, безнеңчә урын җир. Төрткәләп суккалап 5 малайны шунда яткыра. Әмма малайлар бит әле ул. Салам бит әле ул. Шунда бер аунап алмыйча түзеп каралы син. Һәм мәхшәр көне башлана. Бу мәхшәр тамашасы бер вакыт шул дәрәҗәдә кыза ки, кайда малай, кайда салам икәнен айырып алмаслык була. Нәкъ шул вакытта ишекне дык итеп ачып, ата кайтып керә. Бишара малайлар уен белән кызып моны әле белмиләр, сизмиләр. Әсхадулла абзый да ашыкмый, бүреген ишек өстендәге шөйгә элә, шикмәнен салып мич кырына куя, борын суын бушатып ала. Һәм бер сүз әйтмичә матчага үрелә. Матча астында исә 2-3 көн сайын алыштырылып, яңартылып торучы 7-8 тал чыбыгы. Ата кеше шуның озынрагын сайлап ала. Шаржылдатып салам өстенә берне селти, һәм шул тавыш белән шок алган малайлар электрон исәпләү машинасындагы төгәллек белән салам арасыннан бер-бер артлы сыртлары, аяклары йомшак җирләре белән сикереп чыгып кына торалар. Аңгы рәвештә түгел. Беренче кисәтү шаржылдавын исәпләмәгәндә тал чыбыгы нәкъ 5 тапкыр сызгырып ала. Ник бер генә аңгырашу, ник бер генә елау. Педагог тарафыннан ник бер генә сүз. Малайлар эшлекле, тәртипле булып үстеләр. Тик олысы гына сугышка китеп 18 яшендә һәлак булды. Халык арифметикасы, монысы гаҗәп, күп төрле формада һәм катлаулы иде. Бер генә мисал. Тун тулып, тире чалбар тегүче Хәсән абзый капка төбендәге бүрәнәдә утыра. Ирләр җыелган, яшьләр дә бар. Куе тәмле әңгәмә бара. Кичке аштан соң һәр кемнең кәеф әйбәт. Хәсән абзый арифметикадан проблемалы мәсьәлә бирә. 60 капка, һәр капкада 60 боҗра, һәр боҗрада 60 ат. Ул ничә була? Кеше очына чыга алмый гаҗиз. 60 тапкыр 60-ың, 60 боҗра атың, 60-40 капкаң дип буталып бетәләр. Хәсән абый исә бармак буыннары әллә нишләтеп кенә чукыштырып ала да әйтә. 216 мең ди. Бу картлар баксаң, алгебраның бер бүлеген өйрәнеп, санның кубын табып утырганнар икән. Бер вакыт миңа турист булып Урта диңгез илләрендә йөрергә туры килде. Туристларның бик күбесенең чит илгә беренче чыгуы иде. Одессадан кузгалып китүгә палубада сөйләшеп барган хатыннарның сүзләрен хәтерлим. Чит илләрдә ашаганда шау итеп сөйләшү модада икән. Юк, алай гына түгел. Иң модалысы ашаганда кычкырып көлү. Анда анекдоттан кычкырып көлмәү культурсызлык санала икән. Мин монысын әйткән хатынга күз салдым. Юан гәүдәле, саллы бер хатын. Салон-ресторанда ул көлгәндә теплоход суга сеңеп киткән сыман була иде. Чит ил рестораннарында да берничә көн ул шулай көлеп карады. Бераздан аңлады. Мондый көлүче бер ул гына икән. Шунда мин үзебезнең авылның тегүче Хәсән абзыйны хәтерләдем. Алар гаиләсендә ашау вакытында сөйләшү тыелган иде. Хәсәннәр сөйләшмичә ашыйлар икән дип телгә алып әйтүчеләр була иде. Берничә еллардан соң мин Сеченов, Павловларның хезмәтләре белән таныштым, медицинага караган кызыклы китаплар укыдым. Ризык әйбәт эшкәртелсен өчен озак чәйнәп сөйләшмичә ашарга кирәк диләр барысы да.
Анан шундый ук таләпне хәрби хезмәттә дә күрдем. Учебный отрядта рота булып ашап утырганда старшина әледән-әле «разговорчики» дип кисәткәләп тора иде. Намуслылык, алдашмаучылык кебек сыйфатларны да халык үзе тәрбияли. Бу сыйфатлар уенда, хәрәмләшмә, сабан туенда, аяк чалма, бүрәнә күтәргәндә, авырлыкны тигез күтәрергә һәм башка бик күп урыннарда тәрбияләнә. 1938 елгы сабан туйда йөгерештән килүче малайларның алдына, мәйданга килеп җитәр алдыннан гына йөгерештә катнашмаган бер ят малай кушыла да, уртага беренче булып керә. Моны сизмәстән картлар бу малайга бүләкне биреп тә өлгерәләр. Әмма бүләк алдакчы малайга кыйммәткә төшә. Аны йөгерешче малайлар ил умаш итеп кайтарып җибәрделәр. Шуннан соң ул үз гомерендә бер тапкыр да кеше алдамагандыр. Икенче бер вакыйга хәтердә. Кемгәдер килеп кунак булган яшь бер ир урамда тавыш чыгарган, сугыша башлаган. Сүз белән тыя алмагач, ирләр ат дилбегәсе алып чыгып, аның аягын кулын бәйләделәр дә урам уртасындагы чирәмгә салдылар. Теге сүгенгән сайын башына бер чиләк чишмә суы куеп тордылар. Кыйнашу, сугышу, алдашу, сүгенү авылда бик хурлыклы эш исәпләнә иде. Фәлән кеше бик ямьсез сүз әйтте. Шул авызлары белән ничек ризыкка бар икән ул дип карчыклар сөйләнә иде. Халык рухын бердә рәнҗетергә ярамый. Миңислам исемле ташбаш бер малай бар иде. Безне кичкенәләрне мәчет ишек алдына җыеп керә дә, карнизлардан, тәрәзә өсләреннән чыпчык оялары актарып, алсу тәнле, әле йон да чыкмаган бер кепка чыпчык баласы төяп төшә. Шуларны зур таш өстенә куя да, икенче бер зур ташны алып өсләренә бәрә. Без куркышып торып йөгерәбез, ә Миңислам шат. Аның ул гадәтен белгән карт кыры гел әйтә иде. Кыш каргышы төшәр әле, үзе дә шулай булыр әле. Миңислам сугыштан да исән кайтты, әмма эш вакытында җир астында калып басылып үлде. Бу идеализм түгел, әхлак нормаларының бер чиге бар. Шул чикнең теге ягына, начарлык ягына адым атлаган кеше тормышта аның җәзасын таба. Ни өчен идеализм түгел? Шуның өчен ки, дини идеология бу дөньяда начарлык эшләсәң, җәзасын теге дөньяда күрерсең дип өйрәтә. Ә монда дөньяныкы дөньяда. Кешеләрдә бердәмлек рухы, шулай ук ата-бабадан килгән матур омтылыш. Моның бик матур үрнәген безнең күрше Камәр түтидә күрергә була иде. Шәһәрдә катык сөт җитми дип, Камәр түти җәй буе өендә Казандагы, Арчадагы таныш белешләренең кыска итәкле яки кыска чалбарлы, озын ботлы 7-8 баласын асрый иде. Әйдә, ашасыннар. Катык сөткә бер күбендереп җибәрермен дип, Казан, Арча тирәсенә барган сайын 2-3 бала ияртеп кайта иде. Икенчесе Камәр түтинең мунчасы. Зур кара мунча. Зур ләүкә, озын эскәмия. Зур казан, кисмәкләрдә су. Әйдә бар, кайнар суы да, салкыны да җитәрлек, баш юарга әче катыгы бар, миллеге ләгәндә булыр. Муйчаласы, мунчала, тәрәзә төбендә, сабыны ләүкәдә. Әйдә бар, муйча, мунча кирип чыккач, шәй тәмле була. Камәр түти шулай диде, кичке якта бөтен күрше тирәне йөреп чыга. Әйдә бар, анда бер кеше дә юк, кышның көне муйча тиз суына ул дип әйткәләп йөри. Бер кем дә юк дип мунчага килгән хатын-кыз аптырап кала. Камәр түти ярты урам хатынын чакырган. Мунчадан чыгышлый безнең авылда тәртип шундый. Хуҗаның ишеген кагасың, хуҗа чыккач рәхмәт әйтәсең. Рәхмәт, Камәр түти, мунчаң бик эссе булды. Рәхмәт, аягың кулың сызлаусыз булсын. Камәр түти гомере буе хатын-кыздан шуны ишетеп яшәде. Кара мунча, гади әдәп нормалары, гап-гади мөнәсәбәт. Әмма шул мунча белән Камәр түти бөтен бер төбәкне беркетеп тора иде. Хәзер кеше саен ак мунча, бер-берсенә кермиләр, мунчага әйтмиләр. Һәр кемнең үзендә бар. Яхшымы бу? Әлбәттә яхшы. Нәрсәнедер югалтмады микән күршеләр? Белмим. Монысы кара мунча булды. Әмма авылда бер ак мунча да бар иде. 40-нчы елны ак мунчаны тегүче Хөснетдин абзый салып куйды. Тегүче Хөснетдин абзый һәм аның Юсуф Зөләйха кыссасына гашыйк хатыны Гыйльмениса апа мунчаны менә болай ягалар иде. Дөресрәге, бүгенге культуралы, укымышлы иптәшләр ничек якса, булар да шулай иде. Мунча томаланган,
Киләсе кеше инде билгеле, сәгате минуты әйтелгән. Киләсең, керәсең. Мунча өй алды. Сәке, идән сапсары, нарат бүрәнәсе исе. Сәкедә акбуз җәймә. Стенада мәтрүшкә, имән яфрагы, кура яфрагы катыш бәйләнгән кайын миллекләре. Шүрлектә, шөйдә, мунча чабыну өчен кирәк булачак реквизит. Булар сукно баш киеме, баш пешмәсенгә, аска киез, кулга бияләй, чабынганда кул пешмәсенгә. Авылның әйбәт гадәте, ярты сәгатьләр чамасы узгач, мунча хуҗасы килеп ишекне шакый һәм хәл белә. Ис тимәгәнме, исән саумы, салкын су китерәсе түгелме? Бар әйберне дә таптыгызмы, фәлән төгән. Ярты сәгатьтән тагын. Ә Гыйльминисапада буларга өстәмәсе бар. Мунчага чакырылган кеше кунакка чакырылган дип исәпләнә. Берәр сәгать узгач, Гыйльминисапа мунча өй алдыннан дәшә. Менә өй алдына чыгып хәл алып керегез, дип китеп бара. Чыксаң, гөжләп утырган самавыр. Карасаң, аш тарелкасына түбәләмә итеп өелгән кайнар коймак, шикәр, варенье. Пешкән чәйнең хуш исе. Гыйльминисапаның мунчасыннан шуңа күрә 3-4 сәгатьсез чыкмайлар да. Мунчадан чыккач сыйлау башлана. Авылда бар тик Гыйльминисапа гына әзерли торган чөгендерле катык. Үзе кызыл, үзе катык. Яки яшел суган тураган катык. Уҗым катыгы аеруча тәмле. Монысы көз көне, җир туңдыргач, сыер көтүе уҗым басуында йөргәндә була. Язын сыер бузаулаган көннәрдә Гыйльминисапаның өстәлендә мунча чыгышыңа 3 аякта кыздырган угыз сөте. Көмәч кебек күбереп пешкән, өсте кызыл элпәле. Кисеп ашый торган сөт. Гыйльминисапа кайвакытта бәрәңге белән сыйлый. Менә монысы ак Әмирхан, тәгәрмәчләп ярып пешергән, хуш исле ярмалы. Ә менә монысы шәмәхәтышлы бәрәңге, кабыгы белән ярып пешерелгән. Бу сорт безнең авылда бары тик бау ишеп көн күрүче Мөхәррәм картта гына бар. Моны утырту өчен аннан алыштырып алалар да, аерым буразнада үстерәләр. Хәзер безнең якта бу сорт беткән. Шәмәхә кабыклы бәрәңгене сагынган кеше Масрада яшәүче берәүдән алып кайта икән. Мич бәрәңгесе монысы өчен лорх әйбәт була. Гыйльминисапа мичтән чыккан бәрәңгене агач табакка сала, өстенә су бөркә һәм киндер ашъяулык каплап парланырга куя. Көтеп утырасың, йортта тантаналы иминлек, шатлыклы тынлык, күңел бөтенлеге. Шундый күңел бөтенлеге белән яшәүчеләр авылда байтак иде. Арадан берсе бүре Әсқи. Моны түбән очтагы 5 малайлы Әсқи белән бутамас өчен һәр очракта да бүре Әсқи дип йөртәләр. Өй эшләре белән колхозда, урманда эшләп йөргән бу гаилә авылда тынычлык, сабырлык, киң күңеллелек белән аерылып тора иде. Бу бик үзенчәлекле гаилә. Сөйлиләр иде. Буларның күршеләрендәге Дәүләт Шакарт колхозга 2-3 ел соңрак кергән. Әсқи беренче елында ук. Колхоз уңышны мул биргән, буралар, капчыклар тулган. Дәүләт Шабзыйның тышауламый нитми атын урамга чыгарып җибәрә торган гадәте бар икән. Аннан кирәк булгач эзли, йөгән тотып ат чакырып йөри. Бах, бах, бах. Ат җавап бирми, күренми. Йөри торгач Дәүләтша читән аркылы гына кычкыра. Әсхәдулла, безнең ат сезнең келәттә түгелме? Кирип карасалар, келәттә. Он бурасына башын тыккан да рәхәттәнә. Күз төпләренә кадәр аппак булган. Һай, рәхмәт төшкере, бар әйдә бар. Нишләп келәт пычратып йөрисең дип бүре Әсқи атны куып чыгара. Әсқиның келәт бикләмәгәнен сизеп алган ат анда еш кунак була. Дөньяда иң тыныч урын кайда? Бүре Әсқи сәкесендә. Бигрәк тә көзге яңгырлы көннәрдә, кышкы бураннарда, аларга егетләр дә, малайлар да килә. Чөнки егетләре дә, малайлары да бар. Керәсең, түргә узасың. Әсқи үзе чабата ясый. Сәке тулы юккә, ясалганы, ясалмаганы. Өйдә тынлык. Сәкегә утырасың. Бераздан кырын ятып терсәккә таянасың. Бераздан ул терәүне аласың. Һәм искиткеч татлы йокыга таласың. Безнең авылда ял итеп ал яки йоклап ал дип сөйләшмиләр. Бездә таянып ал. Таянып алу димәк бераз йоклап алу. Әсқилар сәкесенә артын төрткән кеше таянып алмыйча калмый иде. Бу сәкедә бөтен бер буын егетләре яңгырлы көннәрдә, кышкы бураннарда таянып яшәделәр.
Ondan 41 yılda soğuşqa kettiler. Tag'in shunisi bor edi. Jaygi tunni yigitlarning qaybirsi o'z uyine qaytib turmaycha, asqiniqilar bilan birga olar pishanligini minib yo'qli. Chunki yo'qining eng tamlisi bari tek asqilardagina. Dunyoda eng tinish kishi kim? Bo'ri asqi. Onun rəvşin ko'rgachuk nervlar tuvarilib bo'shab keta. Oshiqmaygina yuri, oshiqqan kishini sundira bila, o'zi birovdan da kimishlamay. So'g'ish vaqti. Brigadir Shavali qort tiz-biz yugurina, ishga kishi yetmay, kunlar bulutli, qirdagi kultalarini yong'irga ketgancha avaslikka toshirga kerak. Shavali yurt sayin kira, vijildab chiqib yugura. Tezroq bo'lg'iz, tezroq deb oshiqtira. Bu vaqtda nindi uyda yotuv ol. Shulay yugurib asqilarga kelib kira. Sen qurdosh davay, yovunga ketgancha kultalarni kiritib bitirik. Bu nikkanish shay ishib o'tirib bu vaqtda. Boshqa kishilar qopqada Shavali kuruniga ish qurolini olib chiqib yuguralar. Ammo asqi tosh stina. Shavalining butun energiyasi shushunda kelib barilуга suna bita. Qayg'irma Shavali, qayg'irma. Ali kindir kiptirirlik kunlar bo'lur. Ali. Shavali bo'g'ilib suginib chiqib ketdi. Asqining malaylari da o'zine o'xshagan edi. Ulu malay Nurg'ayan so'g'ishdan yaralanib qaytqach, ambarda kladovshik bo'lib ishlay boshladi. Аңарча ishlagan kladovshikdan xalq bir da riza bo'lmadi. Onisi og'irlikni tegizlar uchun o'lchavdagi barangini olib paki bilan yorib beraydi. Barangini olay etib dunyoda shulg'ina o'lchagandir. Bu tugallik kolxozchining ko'nglini ranjitaydi. Nurg'ayan qabul etganda shulay da tigining yetmavchilik chiqdi. 60 kilo un, 2 tsentner barangi. G'umumiy jilishqa qo'ydilar. Ambar, podval eshiklari 7-8 yuzaq bilan beklanaydi. Biz timadik, to'lasin deb tovush chiqardilar ham to'latdilar. Nurg'ayan esa ambarni tungagina beklay turgan bo'ldi. Tomog'ing ochsa ambarga bor. 1-2-3 burchoq olib chiqasan ekan, Nurg'ayan uni ko'rmaydi, birda aytmay. Malay shalay rahatlandi, to'q bo'ldi. 1-2 yil ishlagach Nurg'ayan avurib ketdi, ham ambarni ikkinchi kishiga topshirdilar. Reviziya vaqtida Nurg'ayanning da ustidan chiqdi. 9 sentner oshliq yetmaydi. Nurg'ayanni turmaga o'tirtalar ekan deb söylediler. G'umumiy jiyilish deydilar. Nishlaymiz deb xalqqa murojaat etdilar. Ispesayt deb do'q o'pib qishqirdi xalq. Ispesayt etik. Yigitni botirmayq deb xalq oni yulib qoldi. Asqi qort o'zi oxirdan söylab yurdi. Bizning malayning ana 54 put oshliqqa qog'ozi to'g'ri kelmadi. Ol hech de üstünden chiqdi, yetmevchilik bo'ldi deb anglarga tilamadi. Hukumat ishida ondig'ina bo'layndi ol. Bo'la. Asqinikilar g'umur bo'yi bir kishi bilan konfliktga kirmadi. Yigitlari bir kim bilan so'g'ishmadi. Bularning ravshin ko'rugavuk shiqqan oshuv basila, qon tinchlanib ketaydi. Yillarga eminlik bersin degan so'zlarni eshituga mening ko'z oldina Asqi qartning butun g'ailasi keladi. Men bu kitabımның әлеге бүлеген yazıb bitirgan kunlarda avulga qaytdim. Jay edi. To'q arish boshag'i, barangi shashagi, o'rmondan olib qaytib qopqa tüplerine kiberga taratgan qirliq o'lani isi kelib turgan Jay edi. Qaytdim. Ko'ngilni ishkardi. Ko'rshida ulkanlardan 98-yash bilan bora turgan bo'ri asqig'ina qolgan. Qaytuvma aytdilar. Kecha tushdan so'ng Asadulla abzi kinatgina og'riy boshlagan. Ölüm ağırı öləkən, aşavdan qalğan imiş. Öz g'umrida bir qo'shanda oshiqmagan, bir narsadan da ürükməgan, qovuşamagan Asadulla abzi o'limni da tinish qarshi alır. Men shahardan olib qaytgan qip-qizil 2 zo'r pomidor tutdim da ağırı yanına gittim. Mana biz o'ynab yurgan asqilar indira. Mana endi biroz o'zgartilgan eshik oldi, mana yangi yurt. Tege biz tayanıp turgan sakilar albatta indi yo'q. Eshik oldinda oq muncha, mototsikl, kombayn rezinasi, elektr qayrog'i. Yangi zamon, yangi ruh. Eshik oldinda 7 yoshli 2 yigit, Asadulla abzining erta o'lgan o'lining malaylari. Mototsikl bilan mashq qilib yotalar. Kirdim, esanlashdim. Babaygiz avurib ketgan ekan, hali nishik dedim. Ana bit, dedi yigitlarning birsi, qo'lini sho'prakka surta. Ana bit, muncha negizida o'tira. Men imanib ketdim. Shundanda muncha negizida tizlarini to'p-to'riq ushirib, ko'ptangi alla qo'shangi Asadulla abzi o'tiraydi.
Мин аның янына килдем, исәнләштем. Ләкин ул кеше танудан узган иде. Җитү шәчле егетләр сөйләделәр. Кичә авыру рәккәч тә бабай каушап калган, ары-бире йөрөнгәләгән, әллә ничә тапкыр егылган. Әсхәдулла абзыйның колак төбе, ияге, бер як бит чыгынтысы кызгылт зәңгәр булып канга каткан иде. Ул гел егылган. Аның күзләре пыялаланып киткән. Ул бер үзлексез митмелдәтеп нәрсәдер ашый иде. Бераздан мин аның нәрсә икәнен белдем. Жилет кисәсеннән алып, кәгазен сүтеп, шоколад конфет ашый икән. Җәйге эссе һавада йомшап җибегән бу конфет картның кулларын, авызларын буяп бетергән. Танымаса да, мин биргән күчтәнәчләрне алды һәм помидорның берсен конфетлы авызына якын китереп сытып суыра да башлады. Әле кем буласың бу? Кайсы авылдан? Ни атлы? Дип алмашынган күзләрен миңа текәде. Кая барыш? Рәхмәт, күчтәнәшең өчен рәхмәт. Җитү шәчле егетләр бабалары янына килеп, минем кем икәнлегемне аңлатырга керештеләр. Карт таныган сыман булды, әмма күзләре тагын алмашынды. Ул помидорлы конфетлы кулларын колагына күтәреп кинәт кенә азан әйтә башлады. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Ла илаһа илляллаһ! Ла илаһа илляллаһ! Әшһәдү әннә Мухаммәдә Расулуллаһ! Моны карап торуы бик авыр иде. Мин читкә борылдым. Җитү шәчле егетләргә булай дидем. Абыйларыгыз, апаларыгызга бүген үк телеграмма бирегез. Көнегез санаулы. Егетләр дә, әниләре, килен дә бераз каушап калганнар иде. Гомер буе тыныч яшәгән, кешене борчымау гына түгел, борчылган кешеләрне дә тынычландыра ала торган бүре әскине мондый хәлдә калыр дип кем көткән? Мин авыр күңел белән капкадан чыгып киткәндә, Әсхәдулла абзыйның ачыкланган тавышы яңгырап калды. Азан әйтәм, азан! Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр! Ла илаһа илляллаһ! Бичара үз гомерендә бер намаз укыдымы, шуның рәтен белдем икән. Юктыр, юктыр. Ул крестьян иде. Җирдә икмәк үстерүче, урман кисүче, юкәдән чабата, агачыннан башмак ясаучы, мунчаласыннан бау ишүче иде. Юктыр, юктыр. Ул намаз ниязның нәрсә икәнен белмәгәндер. Әмма чиста, әдәпле, ипле кеше иде. Шул көнне кич бүре әскый өзелде. Әйя агач, яшен күпме? Безнең авыл шәһәрдән һәм район үзәгеннән ерак урнашкан. Мин бала вакытларда анда юллар бик начар. Көзге пычракларда, кышкы бураннарда авыл бөтенләе белән шәһәрдән, район үзәгеннән аерылып бетә иде. Ни сиңа телефон, ни радио. Авыл халкы эшкә каты куллы. Колхоз, урман эшен сытып, җимереп эшли иде. Безнең авыл күбрәк урман белән яшәгәнлектән, ирләр халкы урман кисү, агач әзерләү, визир юлы ачу, ботак яндыру кебек эшләр башкара иде. Ничә карасаң, колхоз идарәсе урнашкандыр янына әле лесничий, әле лесхоз директорының аты килеп тукты иде. Авыр эш, авыр хезмәт, шунда кулы аягы тайган, бармагы, кулбашы каймаккан кешеләр һәр атна саен булып тора иде. Ул вакытта Казанның Горький урамындагы ортопедия институты булгандырмы, юктырмы, әмма сөяк төзәтү, тайган буыннарны урынына утырту тулысы белән авыл карчыгы Маһиҗамал түти, авылда аны Майҗамал дип йөртәләр, кулында иде. Без мәктәптә пионер дружинасында имтумга, дини гырыф-гадәтләргә каршы сугыш ачкан еллар иде ул. Урман эшендә без дә катнаша идек. Бер көнне ниндидер бер үҗәт ботакка сөртенеп аягым каймакты. 5-10 минут эчендә аяк гөбе кебек шешеп тә чыкты. Мине арбага утыртып авылга алып кайттылар.
Ondan Moyjamal yanına alıp çıktılar, arbaga oturtup. Üz ömrümde birinci tapqır vrachta priyumda buldum. Hazır onun davalау savoqturu metodikası turunda yiş uylayım. Moyjamal eng birinci iş etip su жылытты. Sunu emalli zor şista tabakka saldı da, şunda benim şişken ayağımını uzaklap yudu. Ondan sunu alıştırdı da koluna gapgadi kir sabını alıp, şul su içinde ayakka bik uzaklap massaj yasadı. Ayağın sızlağı kimigenden kimi baraydı. Toymağan bu balam, toysa men onu tortip ornuna oturtur idim, dedi ol ayağını sabın bilen uva. Toymağan bu. İkinci günü men yangadan urman işindeydim. Bizning avulning ana şulay toygan sınğanны ornuna oturtda yalgıytırgan, Moyjamal ağaçtan şinalar yasatıp, küzgümü, yazgımı sarıgını bilen urap, toygan sınğan suyaklarını ornuna oturtup beylep koyaydı, avul doktoru var idi. Soğuş aldı yıllarında ol üldü, hem özü bilen halkının zor tecrübesini de alıp gitti. Ama tradisiyalar yaşı iken, vaktiye kaymağı, tamır suzulular bulganda eli de Moyjamal tecrübesini kullanışı hatınlardan biri var iken. Halk medisinası bu uçrakta fenni medisinaga karşı kelmeydir dep uylayım men. Moyjamal ortoped bulsa, bizning kurşının Bibinur tütüy, onu da Bibinur dep gine yürteler idi, keng profilli bilgişiydi. Bunun hüneri sıyır buzavlatu, qayşı pişak bilen iş etu, ulen, şeşek, bal, yafrak bilen davalau idi. Sıyırı buzavlay almayatkan Kristiyan tün ortalarında zor hafa bilen Bibinurt'tenin işigin qağa. Onu gızır bilen çakıraydı. Ama Bibinurt'tenin bu meşakkatten zorlanganın, avırıqsınganın oğul halkı hatırlami. Andy vızıf bulganda, ol vedvrachni tezgine qayan tabasın. Ayrıca dertlenip, başına börüp üstüne sırma kiyip, şakırışı kişinin özünden de uzıp yerdem kursatirge aşağı. Hem avzarga kelip kürüge, жылы su, qumgan, tastımal sürabala da gazap içinde yatkan bişara sıyırga yerdem kursatirge tutunaydı. Bizim avulda buzavdan ölgen, ölü buzav tapkan degen söz gümümen tilge alınmıydı. Bibinur kelganiye, şundan soň dipkine süylilери de oldu. Bibinur tüti Malay şalayının ayağın davalı boyunca avulda birinci bilgişiydi. Hazır biz yışkına avulda yalan ayak girgen vakitni sağınabız. Men oylap koyam, eğer hazırgi gibi günlü ayak kiyimleri bolsa, yalan ayak girilgen bulur idi migen. Çünkü yalan ayak giru iki başlı ayak ol. Yalan ayak tavuk ülenine basıp rahatlanıp oynap yürüp bula. Lekin avul tabiatı gil tavuk üleninden gine turmuy. Qatqaq, qamıl, ütkir taşlı urunlar bula. Kögergen qadak, payala, kisegi, uçlu temir şıbık tırpayıp turgan urunlar bula. Tırıqlap yürüp ayak jarahatinden jafa çekip jayın uzdırgan malaylar bulaydı. Başka avullarda. Bizde Әнейін жетеклеп Бибинур апаға bir tapqır alıp baraydı. Ni bari bir tapqır. Мен ада bulurga туры келді анда. Шулық методика табақ, жылы su. Ondan өткен пәке. Стерильный bulmağandır indi ol. Пәке bilen yarıp, yuup, jarahатка яфрaqlar salıp beylep jibereydi Bibinur tete. Birsin xatirliyim. Baqa öleni yaprağın yabaydı ol pәке tiyirirlik bulmağanda. Күзгә шүп кіру деген әфәтнең нәрсә икәнен бары тик авыл халкы гына белә. Шәһәр халкының күзенә шүп керми. Шәһәр халкының күзенә тузан, топыл мамыгы корым керергә мөмкин. Әмма күзгә шүп керү бу инде авылда гына була. Авылда фәлән кешенең күзенә шүп кергән дигән хәбәр көне буе йөри. Әле ни хәлдә ул? Шүбен алдылар микән? Аны алу өчен нахар түти кирәк. Аргы якта Panik ұшында яшәүче нахар кирәк. Безнең авыл ике урамнан булып, шул урамнар икешәр очтан тора. Аргы як, бирге як. Теге як өчен без аргы як, безнең өчен теге як, аргы як. Җырда бар иде. Аргы якка ташатам, бирге якка ташатам, аргы якның кызларына үлгән бака ашатам. Моны 6-7 яшьлек кызлар язын тау башына чыгып, теге кызларын күргәч, тамакларын йырта-йырта җырлыйлар иде. Һәм аргы як, бирге якка, бирге як, аргы якка карата күпмедер дәрәҗәдә оппозиция саклап яши, уйнаша, сугыша, җырлаша, аралаша бирә иде. Әйе, күзгә шүп керү. Нахар түти Пуник өчендә яши иде.
Майжамал-тәдән арырак, урманга табарак, Починок Паник дигән Крәшин авылына безгә караганда буларның очы ярты чакрымга якынрак. Починок Паник 10 чакрым булса, буларга нибары 9,5 чакрым. Күзенә чүп кергән кешене җитәкләп менә шул очка, Пуник очына алып китәләр. Анда үзенең бер дә бетмәс талкы, тәрәш, каба кебек җитештерү коралларыннан арына алмыйча мәңге йөгереп йөрүче Нахар Түти бар. Капкадан кергәндә үк белә инде ул. Бу кеше бәләгә тарган. Арпа, арыш кылчыгы эләккән булуы мөмкин. Нахар Түти йөзенә җитди кыяфәт чыгарып, күлмәк итәкләрен ян-яктан күтәреп кыстырып куя, тиз генә кулын юа башлый. Теге бичараның күзен инде кан баскан, ул инде сәкегә ауган. Күздән чүп алуның күп төрле ысуллары арасында берсе хәтердә калган. Нахар Түтинең китап эчендә саклый торган дифәк җипләре була иде. Һәм төрле юанлыктагы шул җипләрнең берсен сайлап алып, чүпне шуның белән тартып чыгара иде. Ул безнең авылга 30нчы елларның башында килен булып төшкән иде. 40 еллар чамасы бәләгә юлыкканнарга шулай ярдәм күрсәтеп яшәде. Мәрфугатти Беренче бөтен дөнья сугышы вакытында тол калып 3 малай үстергән. 1941 ел июньнең соңгы атнасында Мәрфугаттиның өйләнгән 3 улы да сугышка чыгып китте. Өчесе 3 көнне. Мәрфугатти аларның һәрберсен басу капкасында озатып калды. Һәр улында оныклары бар иде. Берсе 2 яшьлеге, әтисе арбага утырып хушлашканда, "Әтти, әтти" дип кычкырып калды. Мәрфугатти әнә шул улын тотып торды. Ләкин күз яшен кешегә күрсәтмәде. 1941-42 еллар эчендә Мәрфугаттиның 3 улы турында бер артлы 3 кәгазь килде. Ватан өчен көрәшеп үлгәннәр. Мәрфугатти һәр хәбәр килгәч, халык алдына чыгып елап йөрмәде, хәлен сорашкан кешеләргә "Шөкер, хәсрәтне күп күрдем" дип кенә әйтә иде. Кара кайгылы ул көннәрдән соң әле Мәрфугатти 30 еллар чамасы яшәде. Яшен кешегә әйтмәде. Халык арасында аңа 100 яшь инде, тик ул күз тимәсен дип яшен яшерә дип сөйлиләр иде. Ничек алай озак яшәгән ул? Мәрфугатти урман карчыгы иде. Ул җәй буе урманда була иде. Кешеләр җиләккә кояш чыгып көянтә буе күтәрелгәч китәләр. Мәрфугатти исә кояш чыкканчы кызу-кызу атлап китеп бара һәм төш җиткәнче зур су чиләген мөлдерәтеп кура җиләге алып кайта иде. Ата-аналар балаларын аңа ияртеп җибәрергә тырышалар һәм кичтән белешеп тә куялар иде. Мәрфугатти, иртәгә минем исламымны ияртмәссеңме икән? Бер вакыт әни мине аңа ияртеп җибәрде. Кояш чыкмаган иде әле. Мин гадәттән тыш ризасызлык белән йокыдан тордым, аны-моны капкаладым, йокы аралаш нәрсә капканымны белмәдем дә. Менә бер вакыт әни дулкынланып "Мәрфугатти" дип пышылдады. Ындыр арты киртәләре буеннан еш-еш атлап, бераз бөкрәя төшкән карчык урманга таба чаба иде. Мин дә йөгереп чыгып аңа иярдем. Мәрфугатти урманга барып җиткәнче бер сүз дәшмәде. Урман буена килеп җиткәч, чиләген агач төбенә куйды да, аның эченнән бер төргә калды. Озын, туры, капчык сыман киндер күлмәк икән. Күз ачып йомганчы шул күлмәген өстән киеп куйды да, баш яулыгын алмаштырды. Нәрсәдер укыганда итте дә тәвәккәллек белән "Я, улан, башлыйк" диде. Башка көннәрдә без урманга кояш кыздырганда гына килеп җитә идек. Һәм куак арасыннан сыдырыла-сыдырыла бер-беребез янына килеп, җыйган җиләкләребезне тикшерә идек. Чиләк тулуны тикшерү 3 этаптан тора иде. Төбе яшнәдеме? Чиләк төбенең бер рәт җиләк белән каплануы безнең авылда шулай атала. Синеке күпме булды? Яртыга җитәрәк сорала. Тула мәле, туларга бер 50 генә калды. Безнең үлчәү буенча чиләк ырмавына җитәргә 4-5 сантиметр калган. Ашап капкалап бөтенләй җыя алмаучылар, уен көлке сөйләшеп, җәймичә аска үлән тутырып, җиләкне өскә салып, мөлдерәтеп алып кайтучылар да була иде. Тулмаган савыт чиләк белән урманнан кайту безнең авылда зур бер хурлык санала иде. Мәрфугатти исә алай сөйләшеп тормады. Капчык күлмәге белән кураларны чыжылдатып эшкә кирип китте һәм 2-3 сәгать буена миңа тамак кыргалап кына йөрде. Кояш кыздыра башлагач кына чыжылдатып куралар арасыннан чыкты да, мөлдерәп тулган чиләген салкын күләгәгә куеп, өстенә әрекмән япты. "Инде кышлыкка җыйык" диде. Мин аңламадым.
Анан ул капчык күлмәген салды да, гадәти шуар бала итәкле күлмәгенең тирән кесәләренә үләндер, таш борчактыр, кура яфрагыдыр, тагын әллә ниләр өзеп, сыдырып тутырды. Аннан карт юкә янындагы ашъяулык кадәр бер урындагы сары чәчәкләрне җыеп алды. Булары суык дигәндә, диде. Аннары узынча сабаклы сары чәчәкле үләнне йолкып ук җыйды. Менә шушыңа мәченең исе китә инде дип сөйләде ул. Шушының тамырын иснәр өчен келәткә кереп әллә кайларга менә төреп куйган капчыкларымны йыртып бетерә. Аннан кыш буе авыл халкы Мәрфугат тигә дәвага йөри. Салкын тигәнгә, йөткергәнгә, баш әйләнгәнгә, тагын әллә ниләргә Мәрфугат тинең келәт матчасына илгән капчыкларында кипкән кура җиләге гөләп, кура яфрагы, бүтнек, тагын әллә ниләр була иде. Әтеге мәче ярата торган үләннең нәрсә икәнен мин 30-40 еллардан соң гына белдем. Мәрфугатти валериан үләнен җыйган икән. Заманында Мәрфугатти турында мин район газетасында зур бер мәкалә бастырган идем. Ул мәкаләне Мәрфугаттигә укыганнар һәм ишетүемә караганда карчык аннан бик риза калган. Авылга бер генә сәгатькә тукталган арада әни миңа бер төркәк бирде һәм шыпырт кына әйтте: "Мәрфугатти бирде моны. Суык дигәндә генә тутсын" дип әйтте. Төркәк эчендә яфрагын ие белән сыдырып җыеп киптерелгән кура җиләге иде. Хәтерлим, шул кышны Мәрфугаттинең әлеге дәвасы белән дәваланырга берәр сылтау чыкмасмы дип гел көтеп йөрдем. Мәрфугатти үләр алдыннан туу турында таныклыгы белән кызыксынганнар. 99 яшь булган. Соңгы сүз әйтеп булай дигән: "Шөкер, хәсрәтне күп күрдем." Тагын күршедә Хәдичәттәй дигән карчык бар иде. Бала вакытта урамда малайлар белән бәхәсләшеп утырганымны хәтерлим. "Шәмилла абзый хатынының исеме ничек?" дип сорый арабыздан берәү. Камәрттә. Әвәли хатынының Мәйсүфәттә. Шулай бөтен урамдагы кешеләрнең исемен барлап чыга идек. Ни өчен хатын-кыз исемен? Чөнки авылдагы хатыннарны Юсуп хатыны, Гыйният хатыны дип кенә атап йөртәләр. Без малайларга бу хатыннарның исемен ачыклау кызыклы бер уен, хәзергечә әйтсәк, проблемалы мәсьәлә була иде. Менә шунда арадан беребез: "Хәдичәттинең исеме ничек?" дип сорап куйды. Ни гаҗәп, бу сорауга беребез дә җавап бирә алмады. Беренчедән, Хәдичәтти фәлән кеше хатыны түгел, аның ире гражданнар сугышында үлеп калган. Ул авылда гомере буе 2-3 тол хатынның берсе булып, зур авырлык белән 2 егет үстергән. Аның иренең исемен без белми идек. Икенчедән, без малайлар өчен ул карчык шул кадәр якын үз кеше иде. Ул әллә кайчаннан бирле Хәдичәтти иде, һәм аның исеме башкача булырга тиеш түгел кебек иде. Хәдичәтти әнә шулай исемсез калды. Бу сүз, Хәдичәтти сүзе, башка хатыннарның исеменнән зуррак, киңрәк мәгънәдә иде. Ни өчен дисәң, ул безнең тирә малайлар өчен рухи бер ана булды. Йомыш белән кирсәң, Хәдичәтти җәһәт кенә базына чыгып китә дә, әбәт чиләге белән салкын катыга алып чыгып, тавык үләне хәтфә ишек алдына утырта иде. "Менә улан, катыга шабал" дип, үзе сине сөйләштерә башлый иде. Ул хикмәтле итеп сөйләшергә ярата иде. Авыл халкы аны сайландыра дип әйтә иде. Хәдичәтти һәр вакыт рольгә кереп сөйләште. Мәсәлән, син яңа күлмәк киеп чыккач, шатлыгыңа чыдый алмыйча сәгатеңә 80 чакрым тизлек белән элдертеп урамны узасың. Икенче көнне исә йомыш белән кергән җирдән Хәдичәттинең хәтфә ишек алдында катык ашыйсың. Ул булай сөйләштерә: "Кара әле, кем улан? Кичә карап торам, я Рабби, бер матур малай, матур күлмәк кигән, я Рабби, каты да чавыбызды, кем генә булды икән шул, беләсем килеп калды. Синең катыклы кашыгың чирәмгә төшеп китә, кисәк бәргән бу шатлыктан синең тамагың була, һәм син шәран ярасың. Хәдичәтти, минем ул, минем." Шулаймыни, дигән була Хәдичәтти артистка. Шулаймыни. Әйтәм, җирле бик каты йөгерәдер, яңа күлмәк тектеләрмени. Хәдичәтти балаларны әнә шулай шатландыра белә иде. Хәер, балаларны гына түгел, үзеннән 10 бәрәңге, ипи, крәшин алып торган кешеләрнең әҗәтләрен, әгәр мохтаҗлык аркасында вакытында түләй алмасалар, Хәдичәтти гел кичереп, списать итеп бара иде. Сугыш вакытында ул баласыз калды. 2 улы фронтта хәбәрсез югалды. Хәдичәтти 4 кыш буе үз өен бикләп, ятим калган фронтовик балаларына ана булып яшәде. Ул балалар Хәдичәтти аркасында әнисезлекне белми үстеләр. Хәзер алар республикабызда бик ихтирамлы кешеләр.
Кайсы мәктәп директоры, кайсы алдынгы төзүче депутат, кайсы автохужалыкта зур эштә. Буларның икесе дәүләт орденнары алды. Ул орденнарның һәр берсендә әлбәттә Хәдичәттинең дә өлеше бар. Хәдичәтти бөтен урамга шулай икенче ана булып яшәде. Ике малайы эссез югалгач та кешегә күз яшен күрсәтмәде. Гадәттән тыш сабыр иде. Кайгысын колхоз эшендә баса иде. Ләкин язмыш Хәдичәттигә карата шәфкать күрсәтте. Сугыш беткәндә аның уллары табылды. Бераздан алар кайтып төштеләр. Берсе еракка Норильскига китеп урнашты, икенчесе йортта калып 15-20 еллар буе колхозда бригадир булып эшләде. Үз гомерендә Арчадан ары узмаган Хәдичәтти самолетка утырып Мәскәү, Красноярскилар аркылы Норильскига барды. Шунда поляр төнне уздырып кайтты. Яз көне ул кайткач, авылга 2 яз килгәндәй булды. Анда гел төн генә икән, диде ул елмаеп. Аэропланда курыкмадыңмы? Дип сораштылар аннан замандаш карчыклары. Юк, бер нәрсәсе дә юк аның. Зур балык шикелле бер нәрсәнең эченә кереп утырасың, утырган җирең әз генә дерелдәп тора, 2-3 тапкыр һәйбәт шәй бирделәр. Юк, курыкмадым. Хәдичәтти 80ләргә җиткәч йорт эшеннән азат булды. Сәламәтлеге дә шәптән түгел иде, оныклар да үсеп җитте. Малай белән килен ул гомер кичергән теге йортны сүтеп, яңа дворец салдылар. Хәдичәтти урамга чыгып сөйләшеп утырыр өчен замандашларын эзли. Йөренә иде. Әмма замандашлар юк иде инде. Мин аспирантурада укыган вакыт иде. Хәдичәтти мине бик зур кеше дип чын күңеленнән ышана иде. Һәм узган заманнарны сөйләшергә дип, без капка күләгәсендәге эскәмиядә утыргалы идек. Бер вакыт ни җүләрлек килгәндер, мин Хәдичәттидән сорый куйдым. Хәдичәтти, син яшь вакытында җырлый идеңме? Ник җырламаска? Бик җырлый торганыйм. Хәдичәтти, шул җырларның берсен генә булса да хәтерләмисеңме? Мин блокнотымны, карандашымны алдым. Ник хәтерләмәскә? Бик хәтерлим. Хәдичәтти берсен генә җырлап күрсәтте. Һәм мин үз гомеремдә беренче тапкыр Хәдичәттинең 80гә җиткән карчыкның яшьләрчә күр тавышын, хикмәтле сүзләрен ишетеп таң калдым. Ул булай җырлады. Әйя, агач яшең күпме, түгелгән яфрагың күпме, минем күк хәсрәтең күпме, диеп сорыйм агачлар дин. Минем кинәт кенә күңелем тулды. 2 малайын югалткан елда Хәдичәтти белән без урманда утын әзерләгән идек. Һәм ул бик еш кына карт имән янына килеп, сүзсез калып имән башына карап тора иде. Ул агачлар белән серләшкән икән. Бу юлларның кандалы шигыре икәнен ул вакытта мин әле белми идем. Китапханәдә шул шигырьгә юлыккач, минем авылга кайтасым һәм Хәдичәтти белән тагын бер сөйләшәсем килде. Кайтуга аларның капка төбендәге бүрәнә өстенә барып утырдым. Хәдичәтти эшсез, бер шөгыльсез тыкрыкта арлы-бирле йөренә иде. Килеп утырды, хәл-әхвәл белештек. Шунда мин аннан сорап куйдым. Хәдичәтти, сезнең иске йортны сүткәндә чурмадан китаплар чыкмадымы? Ник чыкмасын? Чыкты, диде ул тыныч кына. Аларны нишләттегез? Нишләтик? Бер нишләтмәдек. Әнә әрҗәдә, лапастагы утын әрдәнәс өстендә. Йомарланып, яңгырда җебеп ниндидер җан ияләре тарафыннан кимерелеп беткән кулъязмалар арасыннан мин берсен сайлап алдым. Юсуф Зөләйха поэмасының бер язмасы иде ул. Бу кулъязма хәзер Казан университетының китапханәсендә сирәк кулъязмалар бүлегендә саклана. Һәм поэманы тикшерүче, өйрәнүче галим Фасеев үзенең гыйльми хезмәтендә безнең Хәдичәтти биргән вариантны да телгә ала. Мин моңа бик шат. Хәдичәттинең исеме тарихка кирип калырга бик тә лайык иде. Хәдичәттинең кабере безнең авыл зиратының иң матур урыны, кояшлы җиләкле тау кырында. Аның кабере очында бик көяз каен агачы бар. Җәйнең тын эссе көннәрендә дә вак, затлы пөхтә яфракларын дерелдәтеп, һава дулкыны белән серләшеп утыра ул каен. Мин шул каберлеккә киләм дә Хәдичәтти янында үз әниемдә ята. Каен башына текәлеп торам. Җир астыннан әйтерсең лә Хәдичәтти каенга дәшә.
Әйя, ағаш яшен күпме, төгілген яфрағың көкме. Исәнме яшьлек? Каюм керәнлегә бара, аягында күн итек, хәбирәсе үкереп елый, үз баласы күк итеп. Бу бәйет 35-нче елларда безнең авылга килеп җитеп, мине тетрәткән иде. Авылда Өчиле дигән җирдән бер килен бар иде, исеме Зөлкамал. Үз авыллары турында сагынып ул әллә ниләр сөйли иде. Киленнәр сагынуы, солдат сагынуы. Ни кадәр изге хисләр, пак кичерешләр бу. Зөлкамалның сөйләвенчә, Өчиле әнә тегендә генә, урман артында гына. Әби патша юлы белән китсәң, нәкъ Өчиле өстенә килеп чыгасың. Юк, сезнең яндагы 6-7 хуҗалыклы Өчиле түгел, безнеке, йөзләп йортлы, көньякта зур таза авыл. Әнә урман артында гына. Ул бездәге байлык, бездәге иркенлек. Август ахыры җиттеме, тау башындагы чикләвеккә ябырыла халык. Колхоз җыйдыра, аның матурлыгы, андагы күңеллелек, капшык төяп атлар белән амбарга затабыз, андагы уен көлке, ул чикләвек җыйгандагы шатлык, җырлау. Аннары колхоз атна буе чикләвек бүлә. Берәр ат йөге чикләвек алучылар була. Безнең Өчиле. Аны Зөлкамал үз авылларында булган фаҗиганы сөйли. Каюм исемле егет күрше авыл керәнлегә барганда, ни сәбәптәндер суга батып үлгән. Аның сөйгән кызы калган. Халык бу вакыйганы бик авыр кичергән һәм бу турыда бәйет чыгарганнар. Шул бәйетне язып ала алмавыма әле дә үкенәм. Тик бер кисәге генә хәтердә калган. Өчиле чикләвекле тау башы, зур сулы хикмәтле керәнле авылы әнә шулай мөгъҗизалы бер як булып балачак хыялларын биләп алды. Еракта түгел, безнең авылдан көньяк-көнчыгышка китсәң, ни бары 13-14 чакрым. Мине гомер буе көньяк тартты. Төньякта Чепья, Малмыш, Балтач, Борбаш, Карлыган дигән авыллар бар иде. Алар нигәдер еланлы, караңгы сазлык авыллар булып күз алдына килә иде. Тәпи йөри башлау белән мин гел үзебезнең авылдан көньякка, кояшка таба чыгып китәргә кызыктым. Хыял гел шул якка тарта иде. Моның сәбәбен мине идеалистлыкта гаепләмәсеннәр. Мин 50 яшемә җиткәндә генә белдем. Мине бабайлар туфрагы тарткан икән. Чөнки әти ягыннан бабай бездән көньяктан чыгышка урнашкан Тәкәнеш ягыннан күчеп килгән. Әни көньяктагы Симет авылыннан. Күрәсең, аларны да кан тарткан, ул тарту миңа да күчкән. 1948 елның июль айында Ранода миңа приказ тоттыралар. Фәлән иптәш Фәләновны Шүриле районы Керәнле 7 еллык мәктәбенә тарих, конституция, география фәннәре укытучысы итеп билгеләргә. Минем хәл Керәнле, Өчиле, чикләвекле таулар, бәхет дигәннәре шулдыр инде ул. Һәм 48 елның 15 августында мин Керәнле дигән хикмәтле бер авылга таба юлга чыктым. Шүриле дигән урыс авылы безнең авылдан 10 чакрым ераклыкта. Сугыш чорында аны район үзәге иттеләр. Шүриле үзебезнеке. Аның урамында без үзебезнең урамда йөргән кебек рәхәтләнеп йөрибез. Әмма Шүриле авылының кырыннан биек дамба уза. Астында хәтта тоннель бар. Ул дамба тимер юл. Дамбаның теге ягы чит илләр, чит халыклар, чит гадәтләр. Ул як экзотик як.
Анда өчиле, керәнле, анда симет, шыңар, арарак, теләкче. Әни сөйләве буенча чамалыйм. Бу як Мәүлә Колый, Габделманнан Рахман Колый, Солтан Рахман Колый, Таип Яхиннар чыккан төбәк. Яхиннар әнинең турыдан-туры бабалары. Әти шул якның кияве буларак күп кешеләр белән аралаша, фикер алыша иде. Мин тагын читкә киттем. Мин бит әле Шүреле дамбасын чыгып, Өчилегә таба юл алган идем. Хәзер инде хәтерләмим, Өчилегә юлдан килеп кирдемме, әллә тау башыннан төштемме. Тик мәһабәт көяз чикләвек агачы каплап алган тау буенда мылтык аскан бер абзый юл өстенә чыгып мине каршы алды. Керәнле әнә тегендә, болын буйлап барасы да барасы, диде. Шәп авыл инем, бәхетле икәнсең, юньле җиргә эләккәнсең, диде. Фатир төшәргә тәгаен генә урының булмаса, я безнең кода Рамазан абзыйларга, я минем бажай Хәсәннәргә сугыл. Керәнлеләр юньле халык. Тау башындагы куе чикләвек урманын күргәч, безнең авылдагы Өчиле Зөлкамал сүзе искә төште. Безнең урман дип сагынып сөйләйде ул. Баш өстенә йыглам дип тора. Мин ул вакытта күз алдына китерә алмыйдым. Урман тау башында буламыни? Урман бит ул бездәгечә басу түрендә генә булырга тиеш. Йыглам дип торган чикләвек урманының каравылчысы мине Керәнлегә таба озатып калды. Өчилене чыгып бераз баруга, мин Яшел тугайга, борыла-сарыла киерелеп яткан елганың киң болынына килеп чыктым. Бу Хәтфә тугайлы Керәнле болыны иде. Таллыкка терәп салынган буа куенында тегермән утыра. Дамба шактый таза. Ул тотып калган су бүтән болынны бүрттереп, зур куәтен кыса төшеп тын җәелгән. Суның итәге 2 чакрымнарга килеп җиткән. Тегермән дамбасы өстендә киң кара фуражка кигән мәһабәт бер ир күренде. Күкрәгендә юл тельняшка. Керәнле буасында районда беренче буларак динамо куелган. Һәм кичләрен авыл гөлт итә икән. Хаби шушы авыл егете. Тын океан флотында 9 ел хезмәт итеп кайткан алтын куллы диңгезче. Электростанция начальнигы икән. Мәктәптән мине туп-туры квартирага озаттылар. Минем өчен гаҗәеп бер дөнья башланды. Еллар әле авыр иде. Ипи карточкасы биткәнгә дә 9 ай чамасы гына. Магазиннар әлегә юкка, бик юкка. Әмма Керәнледә тормыш икенчерәк икән. Бу республикага мәшһүр Кызыл партизан колхозы икән. Председателе Шәйх абзый, мәһабәт гәүдәле өлкән яшьтәге кеше, Республика Верховный Советының депутаты икән. Минем квартирага урнашып, әби белән чәйгә утыруым булды, ишекне кактылар. Әби җәһәт кенә чыгып китте һәм зур бер түгәрәк ипи, бер йомарлы май тотып кирде. Моны сиңа мәктәптән җибәргәннәр, диде. 1948 ел җәендә бер бүтән ипи һәм бер йомарлы май. Мәктәп сыер асрый, иген чәчә, сыерның бузавын үстерә икән. Малайлыктан чыгып егет булучырын мин шул авылда уздым. Сугыш елларына туры килгән балачакта без кино карамыйча, радио тыңламыйча үстек. Безнең нәрсәбездер җитмидер, ниндидер сәләтләребез үсеп китә алмыйча һәлак булгандыр. Керәнле мәктәбенә килеп эшли башлауга, мин юньле 2 кеше белән дуслашып алдым. Булар математика укытучысы, фронтовик, Берлинны алган, 1945 елның җиңү парадында катнашкан өлкән лейтенант Тәлгат Ибраһимов һәм 9 ел чамасы Тын океан флотында хезмәт иткән Керәнле электростанциясе начальнигы Хаби Фазуллин иде. Яшь аермасы безнең дуслыкка комачау итмәде. Мин дәрескә әзерләнеп төннәр буе мәктәптә укытучылар бүлмәсендә утырам. Шунда Тәлгат Ибраһимов белән Хаби дә килә иде. Менә китә сүз, җыр. Хаби миңа тарих, география буенча ярдәм итә. Идәнгә картаны җәеп салабыз да, сузылып ятып, иртәгесен минем дәрескә кирәк булачак вулкан, тау, күлләрне эзлибез. Тәлгат абый сугыш хәлләрен сөйли. Информациягә, аң белемгә сусаган баш мием рәхәтләнә, байый. Мин көннән-көн үсәм. Ул арада директорны күндереп, директор Сара, Хабиның хатыны, Родина 47 маркалы радио алгыч кайтартабыз. Мин коры элементлар, антенна, заземлениялар белән мәшкиләм, әтегеләр икесе дә инженер. Мине өйрәтәләр. Безнең компаниягә бер вакыт рус теле укытучысы Галина Марковна катнашып китә. Һәм узын көзге төннәрдә без дүртәүләп зур дөньяга чыгабыз. Хаби Тын океан, Порт-Артур, Кытай җире турында, бөтен мәшһүр киноартистлар турында әллә ниләр сөйли.
Сергей Вценский, Степанов, Станюкович һәм Леонид Соболев әсәрләрен күңелдән белә. Кыскасы, минем күңел тәмам урыныннан купты. Мин хәзер диңгез флотына алынсам, кеше булырмын, башка чәскәләксәм, дөньяда яшәүнең бер мәгънәсе дә калмагандыктан яшәп маташмаска дигән фикергә килдем. Галиның исә үз дөньясы. Аның балачагы Армавир шәһәрендә сәхнә артында узган, аның әтисе дә, әнисе дә актерлар булган. Алар кулга алынгач, Галя детдомнарда йөргән дә менә бу авылга килеп чыккан. Ул берүзлексез французча өйрәнә. Стенография курсында читтән торып укый. Мәскәүдәге инъяз курсларына контроль эш җибәрә һәм төннәр буе безгә Качалов, Москвин, Шаляпин, Щепкин, Якушенко, Провоторов, Загорскийлар турында сөйли. Спектакльдән монологлар укый иде. Минем алда рус драматургиясе, сәнгать дөньясы ачылып китте. Галя 2-3 көн узган сайын район үзәге Шүриле китапханәсенә турып чаба. Үзенә һәм миңа китап ташый иде. Диңгезче язучыларны укып бетергәч, әлеге компания мине Гюго, Бальзак, Флабер, Гейне дөньясына этеп кертте. Мин ял көннәрендә махсус Казанга килеп, рус театрының спектакльләрен карый башладым. Островский, Гоголь, Горький, Чехов. Булар Галяның 4 алласы иде. Казанга барып театрга кермичә кайтсаң, Галя рәнҗеп, шын күз яшьләре белән елый иде. Диңгез дәресе, сәнгать дәресе хәрби җыр белән алышына. Тәлгать абый сугыш җырларын бик яратып, моңланып та, яшьлеген сагынып та җырлый иде. В землянке, огонек, темная ночь, моя любимая. Вечер на рейде, при фронтовом лесу кебек җырларны 4 тавышка яңгыратабыз. Аннан вальслар китә. Амурские волны, Дунайские волны. Хаби һәр көнне на сопках Маньчжурия вальсын җырлый. Көнчыгыш тарихы аңа аеруча якын. Аның яшьлеге Владивостокта, Порт-Артурда узган. Шотландская застольная хор белән җырлыйбыз. Мин инде җырчы булырга, артист булырга хыялланам. Миңа хәзер рус, Европа җырлары дөньясы ачылып китте. Родина 47 бик әйбәт, юньле радио алгыч булып чыкты. Укытучылар бүлмәсенең бер почмагында радио алгыч тора. Менә аның яшел индикаторы яна башлый. Бу мөгъҗизалы аппарат мине планета белән таныштыра. Мин үз гомеремдә беренче тапкыр французча, гарәпчә, немецчә, кытайча сүз ишетәм, җырлар тыңлыйм. Каһирәдәнме, Димәшктәнме Коръән укыйлар. Кыска сигналлар, позывнойлар, Морзе әлифбасы арасына кайвакыт метеостанцияләрнең үзара сөйләшкәне килеп керә. Мин төннәр буе шул зур дөньяда сәяхәт итәм һәм әлбәттә үземне бик бәхетле сизәм. Дәрестән соңгы сәгатьләрдә гаиләле укытучылар өйләренә кайтып киткәч, мин аеруча зур бәхет кичерәм. Мин маяк тыңлыйм. Музыка бер вакыт мине тәмам кешелектән чыгарды. Минем күңелне җилкитә торган, акылдан шашарлык дәрәҗәдә ашкындыра торган берничә җыр бар иде. Буларның нинди хасияте булгандыр, аны мин әле дә әйтә алмыйм, әмма бу җырлар минем яшьлек хатирәләрем булып мәңгегә күңелдә яши. Буларның беренчесе Пути дороги дигән җыр иде. Моны ул вакытта хатын-кызлар хоры башкара иде. Ул җырны Сергей Алымов сүзләренә Исаак Осипович Дунаевский язган икән. Бегут пути дороги дип. Хатын-кызлар әллә нинди эчкәре үзәк өзгеч тавыш белән мине әллә кая еракка чакыралар иде. Мин үземне сихерле сиреналар тавышына әсәренеп үзен бәйләп куйган мачтадан ышкынырга газапланган Одиссей кебек хис итә идем. Бу хордагы кызлар мине гел еракка чакыралар иде. Минем авылда яшәвемнең, укытып йөрүемнең шулай итеп бер мәгънәсе калмады. Икенче җыр. Хәер, ул җыр тәэсиренә бирелгәнче мин әле бу авылда беренче мәхәббәт хисенә дучар булып иләс-миләс килеп йөрдем. Минем бу дөньяда бер эшем дә кешечә рәтле булмады. Мин мәктәп балаларының хор җитәкчесе, драма түгәрәге җитәкчесе, тагын әллә нинди җитәкчеләр идем. Мин тарих, география, конституция укытудан тыш авырган, декретка чыккан кешеләр урынына рус теле, ботаника, зоология, физкультура, тагын әллә нәрсәләр укытам. Өлкән пионер-вожатый, агит-коллектив җитәкчесе, күрше авыллардагы башлангыч мәктәпләрдә штаттан тыш инспектор, колхоз фермасында газета чыгаручы, уку йорты советы, район китапханә советлары, колхоз комсомол комитетының бюро агзасы, тагын әллә нәрсәләр идем. Шуның өстенә әле минем туганнан бирле хыялланган бер эшем бар — газета корреспонденты.
Минем хыялымча, ул инде дөньядагы бөтен гаделлекнең патшасы. Минем район газетасында инде әллә ничә мәкаләм басылып чыкты. Һәм мин горур кыяфәттә инде зур блокнот тотып, колхозның яшелчә бакчасына, ат абзарларына, фермасына барам, сорашам, язган булам. Бераздан мине район газетасы гына канәгатьләндерми. Мин яшь Сталинчыга, Татарстан яшьләре, үрелеп карыйм. Бәхет. Гали Хуҗи имзасы белән хат килә. Киңәшләр бирәләр һәм минем мәкаләләрне баса башлыйлар. Ләкин мине бу газета гына канәгатьләндерми. Мин Кызыл Татарстанга үрмәлим. Күпмедер язмаларымны газетада урын җитмәү сәбәпле кайтарып җибәргәч, ниһаять газета ихтыяҗына туры килә торган материал җибәрәм һәм Кызыл Татарстанда басылам. Ну инде ул көннәрдә мин кешеләр белән әллә исәнләштем, әллә юк. Шулай мин үзем өчен район газетасы Сталинча, өлкә газеталары Яшь Сталинча, Кызыл Татарстанның штаттан тыш корреспонденты дигән горур исем уйлап таптым. Мәкаләне мин төннәр утырып йокы хисабына яза идем. Кыскасы, мин эшсезләрдән, эшлексезләрдән саналмый идем. Әмма буларның берсе дә көннәрдән бер көнне миңа гашыйк булырга комачау итмәде. Минем кызлар белән таныш калаганым бар, узатып куйгалаган бар, әмма гыйшык утында янганым юк иде. Гыйшыкка мин ышанмыйм. Гомер юлын аннан башка гына узарга, үземне фәнгә, әдәбиятка, сәнгатькәме, әллә диңгез флоты офицеры булып, хәрби тормышка багышларгамы дип баш батып йөри идем. Хәби әйтә, әнә ди, адмирал Нахимов өйләнмәгән ди, Чайковский өйләнмәгән ди. Мин дә ул мәсьәләне инде хәл итеп куйдым, хатын-кыз белән буталып гомер әрәм итәргә монда. Ни шуртыма кирәк ул? Шулай да бала вакытта әнидән ишеткән бер хикаят хәтердә калган. Шул борчы. Гыйльменисәтти белән бергә озын кышкы кичләрдә лампа янында алар китап укыйлар. Дөресрәге бер-берсенә китап сөйлиләр иде. Шул китапларның берсе Тутыйнамә дип атала иде. Анда шундый хикаят бар. Бер әдәм каяндыр барганда ишәген казыкка бәйләп куя да, ялга туктый. Йоклап китә. Уянса, ишәген алып киткәннәр. Әлеге әдәм хәсрәткә төшә. Гаделлек эзләп мәчеткә килә. Җомга намазы алды икән. Хәзрәтне күреп, үзенең кайгысын сөйли һәм ярдәм күрсәтүен үтенә. Хәзрәт аңа намазга кирип утырырга куша. Намаз нияз тәмамлангач, хәзрәт чираттагы вәгазь өчен сүз ала. Атналык подведение итогов яки планерка. Сүз арасында сорап куя: "Җәмәгать ди, сезнең арагызда үз гомерендә хатын-кызга күтәрелеп карамаган, гыйшык утында янмаган берәр кеше бармы?" Арткы рәттән шома битле, чапанлы бер ир күтәрелә. "Хәзрәт ди, сезне алдарга җыенмыйм. Яшем 50гә җитеп килә, әмма хатын-кызга күз салганым юк. Алар турында уйлаганым юк. Бөтен уем ахират көне турында." Ди хәзрәт авыр сулап, һәм урта рәттәге мусафирга эндәшә. "Син кем? Ишәгем югалды дип зарланасың. Әнә ул, алып чык." Кышкы каникул тәмамланып, берәр атна укыткач, колхоз клубында ата-аналар җыелышы уздырдык. Клуб шыгырым иде. Бала тәрбиясе циклыннан 6-7 бала үстерүче өлкәннәргә мин лекция укыдым, балаларны ничек үстерергә икәнен өйрәтеп бетердем. Хәтерлим, гел елмаеп тыңладылар. Аннан спектакль куйдык. Таҗи Гыйззәтнең Фәрхиназ драмасын. Мин каһарман. Мадагаскар атауларын күргән, диңгезләрдә йөзгән, дөнья күргән егет имеш. Мин шәп, мин Хәбинең өр-яңа тельняшкасын киеп, сәхнә артындагы кызлардан битне-башны бизәтеп, сәхнәләргә чыгыплар киттем. Әйтерсең, мине бөтен дөнья тамашачысы карый. Әйтерсең, мин Ленинград театры сәхнәсендә Лавреневның Разлом пьесасыннан матрос Гадунны уйнаучы полицеймайка. Харап. Дөньяда иң шәп егет мин, төкергән мин дөньяга, идерия намайт. Менә сез мин булып карагыз әле. Киерелеп шулай сәхнәдә йөргәндә, минем шәплекне барысы да күрәләр микән дип аска, залга күз салуым булды, әйтәсе сүзне оныттым. Өметсезләнеп, суфлер утырган почмакка таба чигендем, әмма күзне залдан алып булмый иде. Залда сәхнәгә якын гына беренче рәттә моңарчы мин күрмәгән бер кыз утыра икән. Шәһәрчә бизәнгән, шәһәрчә киенгән, кирфекләрен буяган, моңарчы мин күрмәгәнчә чибәрлеккә ия үзе. Каушый калдым. Исереп киттем.
Rolni şaq-şaq oynab bitirdim. Men chiqqan sayin tegi qiz o'rnida silkinib, qo'llarin tizlarin iratlab olgan simon edi. Xo'sh. Spektakl tamomlangach, avulning bik motor g'adati bo'yicha bishir o'ynav, вечер kisha boshlandi. Men de g'ururlikdan rahat chigib, yigitlar qizlar orasina tushdim. Uchroqli ravishda tegi qiz yonina borib o'tirdim. Aliga indashu siylashu yo'q. Garmonchi ding'ir-ding'ir totarshaga aylantirib bir valsni o'taydi. Irli xotinli o'qituvchilardan bir ikki par aylana boshladi. Birazdan galida bir qiz bilan o'rtaga kirib ketdi. Mening yurak dub-dub tiba. Narsadir ishlarga kerak edi. Ammo men vals totarsha tarjima etilgan bo'lsa da, aylana bilmim ham shunga g'azablanib, idanga ultonli itiklarimga qarab o'tira berdim. Olg'a taba o'zib shuni aytdim. Tansi bilma orqasida yigitlik shurunda men bik ko'p narsa yo'qotdim. Flotda увольнениеga chiqqach, bu kimchilik mening uchun tragediyaga aylanaydi. 3-5 klass bilimli matroslarga so'g'ish yillari afati okkupatsiyada qolib bilim ola olmagan malaylar baytaq edi. Men Sobolev asarlarini сөйлим. Gorkining Na dne asaridan Satin monologini o'qim ham boshqalar. Bular meni alla kim deb bilalar. Amina matroski klub yoki parkka borib kirgach, shul malaylar lentalarini jilfirdatib, foxtrot, tango, vals beyib jibaralar. Men baxtsiz bularga qiziqib bir chetda yatim turam. Bular sari uzun tulumli latish qizlari bilan shunday shiqildashalar, amin kishi tugil. Kompleks neполноценности degan tushuncha ul vaqtda ali populyar tugil edi. Ammo men endi shuning qurboni edim. Hozirda majlislarda tanaffus yasab biyu uyushtirilganda men chetga toyam. Nishtimsan? Bir yerga ham biyik tog' boshidan sho'ng'ida tushirga g'umr bo'yi tavakkallik yetmadi. O'rana olmadim. Siz nega biyimisiz? Men o'ynab ketdim. Zo'r qora ko'zlar, bo'yovli kirfiklarini silkitib menga qarab yilmayalar edi. Yumshoq do'stlar shayilmayu. Menim burun uchi terlab oldi sekund ichida. Men kun solqin bo'lgach bilan bunday etiklar bilan kelgan edim shol. Qishqirtib yolg'onladim. Avul yerinde qishin botinka kiyu umuman yo'q narsa endi ol. Mening botinkalarim da yo'q edi. Bo'lsa da kiymagan bo'lar edim, chunki 1948-yilda botinka kiyib qishin klubga kelgan bo'lsam, meni yo'larga sanab ertagasin ota-onalar bolalarini o'qirga jibermayashak edi. Etik kiyib kelganim shol. Qizi o'zi so'qnomi nima nindidir rezin asli etik kiygan edi. Bu endi botinkala degan so'z. Ham men shahar qizi, sen avul muqiti degan hukm edi. Ammo qizi onday hukmlarini tildan aytmadi, ham ovur uzun kirfiklaridan nurlar qo'yib, balki siz meni bir yerga chaqirasiz dedi. Tag'in bir cheginish. Latviyaning dengiz bo'yidagi bir parkында men bir qizni tansiga chaqirib xarob bo'ldim. Ovur botinkali uzun oyoqlarini shoti-buti ketirib butalib, starinni valsga aylanganda, men u qizning kapron o'yiqli boltirina botinka dog'asi bilan qo'g'ilib olganman. Orkestr to'xtab, qizning singar qo'lidan ham bilinan balkonski shag'ana tutib qiriga chiqarib qo'ygach, qiz beshara mildiratib bir qarab oldi. "Mana", dedi. Bir ko'zanagi ketdi. Shayton suyagidan üstürek shundan da bir oq top bor edi. Kapron o'yiqni chiqqan yili 1954-yil edi. "Kapronning shul indaning", dedi baxtsiz qiz ko'z yosh yilmayib. Yarti soatdan bu ko'zanak tiz boshina qadar minib yetashak. Ondan yuqori. Men avur suladim. Nishlim? Ko'zanak bo'lsam menda shul yo'nalishda harakat etar edim. Ammo muqitlik kuchli. Men avul shayilmayib ovozga papiros qaptim. Naq 50 tankaga kishagina olgan edim, dedi baxtsiz qiz. Shundan so'ng men o'z umrimda birgina xotin qizni da o'z tilagim bilan bir yerga chaqirmadim. Hozir men bularni erkinlab yozam. Endi 6-distaga chiqdim, ham bir yerga chaqiriluv qo'rqinishi endi shukr bitdi. İsənmi yaşlık?
Belki siz meni bir yerga chaqirsiz. Kirenli avuluning klubunda bik ko'p muhabbatlar shashag'atgandir, bik ko'p motor so'zlar söylengandir, ammo shul vaqt valsda men kechirgan baxtni birov da kechirmagandir. Qizi qaynar sulışın berib, meni tamam kishilikdan chiqarib, bitgan ki bitsin endi deganday munday so'zlar aytdi. Siz sahnada eskitkish motor yigit. Nega siz student tugil? Nega yuqori bilim olmaysiz? Men bu momentlarni hozir bik erkinlab yozar edim. Ammo boshda bir nida qolmagan. Chunki men ol minutlarda ikkinchi bir sihriy dunyoga ko'chgan edim. Durusragi menga qadar yashagan yillarim umrining birinchi yartisi, bunisi ikkinchi yartisi hali boshlanib kelaydi. Ondan narsa? Bo'ronli tun, men qizini qo'ltiqlab, yo'l bo'yi ol bechora oyog'im durusladi, menim 3 odimga ol 7 otli edi. Shul kechdan so'ng men ant etdim. O'z umrimda xotin-qizni qo'ltiqlab yurtmam dedim, ham shul ujat va'damni umr bo'yi tutdim. Meni kulturasiz sen deb sug'ishilar oz bo'lmadi. Uramdan atladim. Qizi universitetning rus filologiyasi bo'ligida o'qiy ekan. Ham bek yiroq shivigishi tuganlarına qishki kanikulga qaytgan ekan. O'zining atyanisi Uraldami qoyda bu kanikulni mundagina o'zdirmoqchi ekan. Tugandan tugani menim bilan bir kollektiv tashlovchi bir opa ekan. Alay. Qaytdik. Bo'ron sirg'an urus qopqostına kirib bag'anaga suyeldik. Mengil tirlim. Leonid Sobolovning Morskaya dusha asaridan sitatalar ketiram. Один матрос, два матроса взвод, сколько нас, трое, рота, смирно! Шундай байтак үзек китерилди. Қытай Порт-Артур турында Качалов, адмирал Нахимов 1945 жылғы жеңүү парадында болған кайбир нюанслар турында сүйләп бетердим. Түн шактый карлы, җилле һәм соң иде. Шунда әллә ни булды. Эх, син Nindi saf, nindi motor көңелле егет син диде дә, озын кирпекле кыз шуп итеп мине үбеп алды. Һәм урыс капканың келәсенә басты. Капка физика законнарына нигезләп эшләнгән корылма шыңгырдап ачылды да, теге төн кызын ишкә йотты. Ә мин баганага тотынып калдым. Тотындым, чөнки бүтән дөнья әйләнә, буран туктаган, кар беткән, аның урынына тропиктагы җылы тыгыз яңгыр ява. Шул яңгыр астында зонтик тотып, мыйыклы Сергеев Ценский, бантиклы Станюкович, фин кепкасы киеп сөяк таяк тоткан Леонид Соболев, төлке толып кигән Шаляпин һәм узын кара бәрхет күлмәк кигән Казан драма театры актрисасы Павлова бөтенесе бергә урам уртасыннан баралар. Һәм миңа карап елмаеп кул булгыйлар иде. Аннан мин кайтып кергәнмен. Ул заманда әле исерү өчен аракы кирәкми иде. Хуҗа әби мине каршы алганны хәтерлим. Пальто ачык, 2 айлык кына 750 тәңкәгә шүриле кибетендә сатып алган сокны пәлтә, якасы кара сарык тиресе йомшак җылы, ак сарык юныннан бәйләнгән шарф бер якка салынып төшкән, бүрек ямшәйгән, хәер буларын мин белмим, иртәгесен әби генә сөйләде. Син, диде, әллә кем әйтмешли, салып кайтканың бусу? Караным алай. Безнең нигездә булган хәл түгел бу, юктыр бит? Юк, дидем мин түбән карап, әмма ялганладым. Чөнки үз гомеремдә башка бер кайчанда, бер җирдә дә минем бу дәрәҗәдә бәхетле исергәнем булмады. Аракыдан исерү нәрсә ул? Икенче көнне мин иләс-миләс килеш 4 дәрес укыттым. Географиядә ничектер Австралия кыйткасында сарыклар үрчетү проблемасы турында сөйләдем. Тарих дәресендә кызыл кашлар белән сары чалмалылар восстаниесе турында сүз куерттым, әмма булар төштә генә. Күз алдында буран сырган капка баганасы һәм шул баганага сөялеп торган йомшак билле кыз бала гәүдәсе. Һәм аның кар арасыннан ялтыраган кара күзләре иде. Кая монда сиңа сары чалмалылар һәм кызыл кашлар. Саташулы берничә дәрес шулай узды. Дәрестән соң ул көнне без күршедәге Курсабаш башлангыч мәктәбенә ачык дәрескә барырга тиеш идек. Дәресләр тәмамлангач ашап тормадык, киттек. Буран себерә башлауы бераз гына борчыды безне, әмма буранда 6 чакрым юлга чыгу ул заманнарда проблема идеме соң. Бардык, 3-4 дәрестә утырдык, узаклап анализлар ясадык. Безнең як буранының гадәте шул, кичкә таба холыксызлану. Беренче класс укытучысының арифметика дәресенә анализ ясаганда мин сизеп утырдым. Минем беренче мәхәббәтем яна. Яна, Идриана мать. Чөнки булай сөйлиләр. Юк, иптәшләр, бу мәсьәлә минемчә укучылар өчен бик авыр иде.
Ya инде үзегез уйлап карагыз, менә сезгә шундый авыр мәсьәләне шишәргә нибары 25 минут. Мин кабатлап әйтәм, 25 минут бирелсен әле. Менә мине галаслаунылыкта гаепләмәсеннәр өчен, мин мәсьәләне дәреслектә бирелгәнчә сүзгә сүз укыйм. Вәдүтнең әбисенең 2 үрдәк баласы бар иде. Аларга бер көнне Нәбинең әнисе бер үрдәк баласы кертеп кушты. Вәдүт әбисенең барлыгы ничә үрдәк баласы булды? Бу бит иптәшләр, бу бит буран котырды. Бер катлы мәктәп тәрәзәсеннән башланган кар диңгезе буран аша сыкранып кояшның газаплы чырай ташлаган хәлсез нурларын сеңдерде дә караңгылыкка биреште. Минем йөрәктә исә давыл, чын мәгънәсендә давыл иде. Ә буран котырды. Бираздан мәктәп түбәләре шыгырдый башлады. Классның унлы лампа яктысында саран йылтырап утырган бүрәнәләре, мөкле бүрәнә җикләреннән бәреп кергән кыр җиле, кичәге кара күзләр, кайнар үбү һәм вәдүтләрнең несчастный 3 үрдәк бәбкәсе барысы бергә буталды. Ә методистлар авыз тутырып әле Нәби әнисенең, әле Вәдүт әбисенең бәбкәләрен санадылар. Аннан ниндидер рәхмәт әйтүләр булды. Шыгыр-шагыр китереп парталарын кузгаттылар. Безне 7 еллык мәктәптән, метрополиядән килгәннәрне фатирга чакырулар булды. 12ләп кешене берәүләргә кертеп, кайнар аш ашату, аш турында сөйләшкәндә бик мәгънәле хәрәкәтләр ымнар булмады түгел. Кемдәдер куну һәм иртәгесен ат, чана, толыпларга төреп илтеп куюлар турында байтак сүз булды. Әмма кешелек җәмгыяте һәм 48нче елларның матур эшлекле халкы мине гафу итсен. Мин берничек тә ул авылда мәгънәле ишарәле ымлы ашлар янында утыра алмыйм. Дөресрәге, яшьлек законнары буенча минем монда утырырга хакым юк иде. Юк, вәссәлам. Шуннан бер кем берәүгә дә кермәде. Яшьлек җиңде, мин җиңдем. Саран кызгылт лампа утларын буранда тоныкландырып, Курсабаш авылы калды. Ә без электрлы Көрәнле авылына таба кар ярып, тирән карда сукмак салып алга атладык. И сүгенделәр, и каргадылар мине арттан атлаучылар. Ә мин 10 адымнар чамасы алдан көрт ярып бардым. Миңа бары тик кайтып җитәргә генә кирәк. Бу бәхетле кышның бер кичен мин ниндидер Курсабаш авылында уздыра алмый идем. Мин үз гомеремдә читтә иң күбе 6 кич кунган малай, ул кышның февралендә 3 атна чит авылда үз өйемә кайтмыйча яшәдем. Мин моңа бераз газаплана, борчыла идем. Ничегендә ул үз ояң, үз әниең, үз йортың моннан 15-16 чакрымнарда гына, урман артында гына була торып, шунда кайтмыйча тирләп пешеп тукмачлы аш ашамыйча, аннан иртәнге мичтә чыжылдаган ял көне ризыгының исенә рәхәтләнеп, киерелеп үз караватыңда аунамыйча, читтә кеше өендә ярым кадерсез бер хәлдә яшәргә мөмкин. Ярамый бит булай, ярамый. Аяк акыл шулай ди. Әмма теге кичтән бирле миндә тагын бер акыл барлыкка килде. Монысы көчлерәк, дуамалрак булып чыкты. Анысы әйтә: "Шту син ди, дүрәк, әни кеше янында 18 ел гомер иттең. Әни инде ул картайыр да үлеп тә китәр. Ә менә мондый кызны ташлап, ничек итеп үз авылыңа кайтмакчы буласың син? Әни ул гел синең янда инде. Ә менә мондый кызны очрата алырсың бу тагын?" Акылның монысы яшьрәге, көчлерәк иде. Студентларның кышкы каникул тәмамланган көн. Минем бәхетем өстенә кара болыт килгән көн иде. Ул китте. Дөньяны февраль айының тәртипсез, мәгънәсез бураннары басты, аннан март айының иләмсез, холыксыз җилләре исте. Кар эреде бугай. Аннан ниндидер апрель-май айлары узды ахрысы. Бу язның минем өчен сукыр бер тиенгә дә кирәге юк. Чөнки бу дөньяда мин ялгыз. Әтеге кызый зур калада, әллә ниткән шәп егетләр белән ил-умаш килеп аудиторияләрдә бергә утыра, чыркылдаша, уйнаша, көлешә иде. Ә мин монда Көрәнле балаларына Папа Бонифаций фәләненченең ниндидер бер ширкәүдә сөйләгән сүзләрен хәтерләмәгән өчен һикеле куеп утырам. Җәй җитте. Мин зур дәрт белән калага юл алдым. Әлеге кызның теге кышкы кичләрдә сөйләгәннәр буенча, аны эзләп университет аудиторияләрендә, коридорларда йөрдем. Көннәр буе йөрдем. Кызлар затлы, егетләр шәп, күбесе күзлекле иде. Шул көннәрдә канга сеңеп калган күзлекле егет һич шиксез галим кеше. Менә бит, күзлексез галимнәргә әле дә булса шикләнеп карыйм. Бу дим фәнгә очраклыгына килеп кермәде микән? Әмма теге кыз күренмәде. Без аның белән аның тәкъдиме буенча янәсе йөри, шулай килешкән идек.
Кыш буе хат алышмыйбыз, җәй көне мин аны үзем эзләп табам. 2-3 көн университет вестибюлен таптагач, мин үземнең төп бурычымны үтәргә Сул як Булак урамындагы институтка заочниклыкның бәхетсез язмышын татырга китеп бардым. Аннан ямсыз ятим җәй узды, көз җитте. Мин шул ук мәктәптә, ләкин инде шактый басылган. Минем йөрәк җәрәхәтле, теге газаплы татлы мәхәббәттән мин әле һаман аерылмаган. Ул көзнең ничек газаплы узганын хәтерләсәм, әле дә кызганыч. Әрәм үткән бер көз. Бит язлар көзләр кебек үк санаулы гына. Кызганыч. Ул көз коры иде. Кичләрен томан төшә дә, авылда томанлы тынлык урнаша. Әби кабызган утлардан салкын туфраклы коры каткак урамнарга саргылт яктылык сибелә иде. Ә мин элеккечә укытучылар бүлмәсендә. Ул елны компания бераз таркалды. Хәбинең дә, Тәлгать абыйның да беренче малайлары туды. Алар инде сугыш, флот темаларын биразга онытып, бәхетле ата булдылар. Гали исә бөтенләй белән француз теленә чумды. Ялгышмасам, ул инде Бальзакның Евгения Гранде әсәрен француз телендә укый иде. Һәм Кирәнле авылы кибетенә кайткан конфетны бөтенләй белән сатып алып, көн-төн шуны суыра һәм иртән дәрескә килгәч теше сызлаганнан, битләре, күз кырыйлары кызарудан зарланып, морҗа артындагы юынгычта кир сабыны белән озаклап битен күзен юа иде. Көз. Тын, салмак, ярым караңгы, коры көз. Аяк астында салкын тузан, агачлар бриллиант булып утыра. Укытучылар бүлмәсендә ут бар. Мин шунда юнәләм. Бер пушмакта конфет суырып, французча ңаң-ңаң килеп Галя утыра. Мин радио алгычны кабызам. Маякта таныш моңнар. Нечаев, Бунчиков, карманные фонарики. Горит, горит, горит. Марк Рейзен. Налей полней бокалы, кто врет, что мы пьяны. Мы веселы только. Роза Багланова. Ах, Самара городок, неспокойная я, успокой ты меня. Баянда трио, Кузнецов, Попков, Данилов. Булар минем газаплы да, ләззәтле дә, күңелсез дә яшьлегемнең юлдашлары. Менә бер вакыт дөньяның әллә каякларыннан, әйтерсең томанлы Смоленск өлкәсеннән үзәк өзгеч моң ишетелә. Юк, монысына чыдый алмыйм, минем елыйсы килә. Бу җыр минем үзенә урын таба алмаган йөрәгемне телгәли. Снова замерло все до рассвета, дверь не скрипнет, не вспыхнет огонь, только слышно на улице где-то одинокая бродит гармонь. То пойдет на поля за ворота, то обратно вернется опять, словно ищет в потемках кого-то и не может никак отыскать. Бу җыр минем яшьлек газапларым турында. Моның мәгънәсен бу дөньяда бар тик мин генә аңлыйм. Радионы сүндереп, мин авыл читенә, бушап калган бәрәңге басуларына чыгып китәм. Табигать белән ялгыз калам. Шулай газаплы төннәр үтә. Ә бер көнне мине тарих укытучыларының семинарына шәһәргә җибәрделәр. Мин тагын аяк астында җирне югалтам. Югалган сихри әкият кызының адресын туганнарыннан сорап алам. Һәм Казанга килеп төшүгә Качалов театрына 2 билет алам да, әле дә хәтерлим, Афиногеновның «Мать своих детей» әсәрен куялар иде. Теге адрес буенча оча-куна бер йортның ишегенә барып җитәм. Шәһәр йорты, 2 катлы, биек баскычлы, кыңгырау төймәсенә басам. Хуҗа хатын чыга. Сездә шундый кыз яшиме? Ул өйдәме? Тамак ярыла, күзне яшь баса, сүзләр өзелә. Әйдә кер, син кайсы авылдан? Кызым, әнә сиңа бер авыл малае килгән. 2 елдан бирле фатир тора инде, ияләнеп беттек. Кызым урынына күрәм. Аның ай сайын түли торган 100 тәңкәсе миңа нәрсәгә? Морҗа артындагы абойлы кичкенә бүлмәгә ничек кергәнемне белмим. Ниләр сөйләшкәнне белмим. Дөнья әйләнде. Кызый артык гаҗәпләнмичә генә йомшак киез җәйгән сандык өстеннән төште. Өстәлдәге китап кәгазьләрен рәтләде. Шул арада күзлекле бер егетнең пыяла рам эчендәге портретын арты белән әйләндереп куйды. Утырырга кушты. Яңа гына кар яуган көннәр иде. Һәм мин бик һәйбәтләп кенә астына олтан салган киез итекләр киеп килгән идем. Каһәр, шәһәр урамы лышма су иткән аларны. Мин тагын итек башларына карап утырам. Ул арада ишектә тагын кыңгырау чылтырады.
Монысына кызый үзе чыгып йөгерде. Кем беләндер кызу сөйләшеп алдылар. Борын аша чыккан авазлардан мин бу сөйләшүнең ярым яшерен булырга тиеш икәнлеген аңладым. Бираздан күзлекле, озын чәчле кара чибәр егет түргә узды. Аның артыннан бераз гына кызарынып, каушаган сыман кызы кайда керде. Авыр тынлык урнашасы иде. Егет сүзчән булып чыкты. «О, гарсон de campagne! Авыл егетемен» дип елмайды чибәр егет ак тешләрен күрсәтеп. Бу сүзләр минем йөрәкне телгәләде. Буларны мин аваз яңгырашы буенча галегел гаң-гаң килеп утыра иде. Французча икәнен чамалап алдым һәм бу яңгырашны гомер буе хәтердә сакладым. Нәрсә әйтте икән бу галим егет минем турыда? Моны мин чама белән хәтердә саклап 20 елдан соң үзем тәрҗемә иттем. Яман сүз әйтмәгән икән үзе, әмма инде мине үтереп чыгып китте ул. Шәһәр урамында мин моңарчы үземнең русча белмәгәнемнән уялып башны түбәниеп кенә йөри идем. Булай булгач инде шуышып кына йөрисе калды. Минем француженкам күзлекле белән ниндидер мәгънәле афоризмнар, жаргоннар аша фикер алышты, елмайыштылар, көлештеләр. Аннан француженка миңа яхшылык эшләп, савабы булсын дигән сыман бер кыяфәттә театрга әзерләнә башлады. Урамнан барганда юл буе сөйләшмәдек, театрда сөйләшмәдек, өенә кайтарып куйдым, сөйләшмәдек. Хәтерлим, мин шул вакытта бик нык ябыктым. Чөнки эчтән гел ут һәр сулыш сайын энергия чыга иде. Ниндидер дежур сүзләр сөйләп алдык та аерылыштык. Мәңгегә. Кар ява иде. Ул кар бөртекләре минем француженкамның озын кирфекләренә куна иде. Ә ул юка кара перчаткалары белән чәченә, кирфегенә кунган кар яфракларын сыпыра, үзе елмая. Безнең ике арабызда мин мәңге кичеп чыга алмаслык тирән елга, без икебез ике ярда тора идек. Шул көннән соң мин авылда калмаска, ничек кенә булса да дөнья күрергә, укырга, кеше булырга һәм күзлек киеп чит сүзләр кыстырып сөйләрлек дәрәҗәгә ирешергә, аннан соң гына бу кызыйны эзләп табарга булдым. Кабул ителгән программаның байтак өлеше үтәлгәндә, минем инде чәчкә ак бөртекләр йөгергән иде. Кешеләрдән сорашып белдем. Кызыкай күзлекле бер егеткә кияүгә чыккан, бер мәктәптә эшлиләр. Берсе рус әдәбияты, икенчесе чит тел укыта икән. Инде олы уллары 6нчы класста укый икән. Иртәгесен иртүк турып мин темир юл вокзалына киттем. Коры салкын иртә, урамнарда салкын тынлык иде. Шул вакыт диңгез шавыдай газәмәтле бер тавыш ишетелде. Һәм иртәнге салкынлыкта тын гына сузылган профсоюз урамына Куйбышев мәйданы аша бер колонна солдат килеп керде. Булар бүректән, әмма яланыс, гимнастеркадан гына иде. Тыгыз колонна ялтыраткан күн итекләр белән урам карын чакыр-чакыр тапты, колоннаның аяк тавышы сыры стеналарга барып бәрелә һәм кабатлана иде. Тротуардан айрым атлаган лейтенант та яланыс иде, һәм колонна үрне менеп тигезләнгәч, ул барган җиреннән туктап борылды да, бакыр тавыш белән «Запевай!» дип команда бирде. Нәкъ шул секундта ачы тавышлы берәү җыр башлады. «Где ж вы, очи карие? Где ж ты, мой родимый край?» Шунда могҗиза булды. Йөзләгән таза күкрәктән бер юлы бер сулыш белән җыр бәреп чыкты һәм шәһәрне тетрәтте. «Впереди страна Болгария, позади река Дунай. Эх, впереди страна Болгария, позади река Дунай». Җыр чын мәгънәсендә шартлау ясады. Бозлы түбә кыйыкларыннан күче белән шәүкәләр күтәрелеп университет гөмбәзләре тирәсенә очты. Иртәнге тын урам уянды. Җыр тактына бөтен шәһәр селкенгән сыман булды. Мин моны бөтен бер полктыр дип уйлаган идем. Ул вакытта әле солдат колоннасын күз белән үлчәү күнекмәсе юк. Кып-кызыл битле, киң күкрәкле таза булсыннардан торган колонна асфальтның каты карын чакыр-чукыр сытып барганда, мин тротуарда каттым да калдым. Булар кеше, булар егетлек, батырлыкның үзе иде. Ялгыз ачы тавыш тагын яңгырады. Много верст походах пройдено по земле и по воде. Җырны таза күкрәкләр колоннасы күтәреп алды. Но советской нашей родины не забыли мы нигде. Эх, но советской нашей родины не забыли мы нигде. Урам тетрәтеп, шәһәрне уятып, минем янымнан яшьлек, тазалык, егетлек үтеп китте. Мин хәзер уйлыйм, бу бер рота. Ул ротаның йөгереп, күнекмәләр эшләп, иртәнге гимнастикадан казармаларга кайтуы.
Колоннадагы егетләрнең гимнастерка күкрәгендә орден, медаль колодкалары бар иде. Демәк, булар сугыш узган егетләр. Булар хәрби хезмәттә бик узак, инде бик узак еллар иде. Аларны алыштырырга кирәк иде. 7-8 ел хезмәт иткән, сугыш узган бу егетләрне алыштыру өчен миндәй мокытларга сафка басарга кирәк иде. Моннан тыш таза бу егетләрнең шәһәрне селкетерлек әлеге тавышыннан мин йөрәк өзгеч авазлар ишетеп шуларны аралап алдым. Безнең егет вакытыбыз шулай казармада стройда уза. Солдат булу яшьлек эше. Без 18 яшьтән ут астына кирдек. Сугыш туктаганга инде ничә ел, безгә алмаш кирәк. Безнең дә үз авылларыбызга, туган якларыбызга кайтасыбыз килә. Кызлар белән яратышасыбыз, үпкәләшәсебез килә. Өйләнеп гаилә корасыбыз килә. Ватан алдында безнең йөзебез пак, ләкин безгә инде 25 яшь. Алмаштыр безне, салып ташла да шул ултанлы сыры киез итегеңне, бас безнең сафка. Буып куй билеңә солдат кайышын. Умач ашап капчык кәйләнгән курсагыңны кайыш җейсен, сиңа да бер кеше рәвеше керсен. Ул җәй күңелем сизде, яшьлегемнең соңгы җәе иде. Ул җәйне гел көньяктан җил исте. Бөтен дөнья зәңгәр, күктә, ерак басулар да рәшә дә зәңгәр иде. Җәйге тыгыз җил аша минем колакка теге сихерле сиреналар тавышы ишетелеп торды. Бигут, бигут пути дороги. Тормыш мине еракка чакыра иде. Бу хәләттән чыгарга, дөнья күрүгә сусаган күзәнәкләрне тутырырга, киң колач белән йөрергә, яшәргә кирәк иде. Август ахырына басулар саргайды. Зәп-зәңгәр күк гөмбәзе астындагы кырлар, ындырлар алтын сары көлтә, салам чүмәләсе искертләр, кибәннәр белән тулды. Менә бер көнне ачык зәңгәр салкынча күк гөмбәзеннән сихри авазлар ишетелде. Турыллык, турыллык, турыллык. Булар китеп баручы торналар икән. Аларның чакырулы моңлы авазына минем саташулы төшемдәге сиреналарның җыры кушылды. Бигут, бигут пути дороги. Аннан, октябрьнең 1 көнендә мин Кәрәнле авылы белән саубуллашып, беренче башлап килгән юлымнан чыгып киттем. Минем өстендә инде әйбәт кенә плащ, аякларымда яхшы күн итекләр иде. Өчилегә җиткәндә теге бала вакытта миңа шом салган бәет искә төште. Аягында күн итек, үз баласы күк итеп. Торналар хушлашуын ишетеп иңрәп калган бу авыл мине үз баласы күк итеп яман сулап озатып калды. Сау бул, яшьлек. Акрын искел сабах җиле. Безнең авылда 6 тегүче булып, булар ак һәм кара тегүчеләргә бүленәләр иде. Аклар пальто, бүрек, костюм, мундир, тужурка, каралар толып, тун, тире чалбар, бишмәт тегәләр иде. Культурныйлар һәм гади тегүчеләр. Гади тегүчеләр кышын чанага тегү машиналарын салып, ерак юлга чыгып китәләр. Моны әле 40-нчы елларда да өязгә чыгу дип атыйлар иде. Булар язын март башларында байып кына кайталар һәм кайткан көнне кибеткә килеп, теләгән кадәр чәй, конфет, шикәр, ситсы товарлары алып, гади халыкны бер шак катырып китәләр иде. Арадан берсе айруча хәтердә калган. Шәмсетдин Бәдри дигән 40 яшьләрендәге бер ир иде. Бәдри җәен көзен колхозда эшли, карусыз гына йөри, әмма колхозда эш бетүгә, беркем дә белми торган әллә кай якларга чыгып китә. Һәм май бәйрәме алдыннан гына кап-кара шевиот костюм, сары штиблетлар киеп авылга кайтып төшә, һәм кәефләнеп кенә авыл кибетенә килә иде. Аңа ияреп әлбәттә сеңлесе апасы килә. Бәдри вәкар белән генә товар карый, ашыкмый. Бер әйбер ала, исәп-хисап ясыйлар.
Кибетче агач ящик кассадан алып аңа вак акча сдача бирә. Әмма Бәдри вак акчаны алмый. Аның өчен иң тантаналы момент шул иде. Ул вак акчаны эшкә кибетче аяк астына терсәге белән сыпырып төшерә һәм мыскылы караш белән әйтә иде: "Миңа сдача нәрсәгә?" Бу моментта ул гадәттән тыш бәхетле горурлык белән әйләнә тирәсенә карап ала иде. Бираздан Бәдри карап әйләндереп тагын берәр нәрсә сатып ала. Кибетче дә аңа нәкъ баягыча вак акча кайтарып бирә һәм Бәдри монысына тагын да куәтлерәк хәрәкәт белән акчаны сыпырып төшерә иде. Вак акча җыеп маташырга син мине кем дип белдең? Шулай дип ул үзенең калын, кечерәк кенә китап кадәр кара бумажнигын мәгънәле хәрәкәт белән куен кесәсенә салып куя иде. Бәдринең тегүгә йөрүе ахырсы әнә шул авыл кибетенә килеп 1-2 көн горурлык күрсәтү өчен генә иде. Сугыш башланырга 1-2 ел кала Бәдри кайякадыр язылып китеп барды. Ул елларда безнең авыл халкы язылып бик күп өлкәләрне юньле һөнәрле кешеләр белән баетты. Бездән Нижний Тагил, Кизил, Кәттә Курган, Кемерово, Магнитогорск, Тайшет, Красноярск, Сыктывкар кебек шәһәрләргә эшчеләр поселокларына кеше күп китте. Бәдридә киткәч, авыл кемнедер югалткан сыман ятим калды. Аны гел көттеләр. Бәдри кайчан кайтасың инде дип, күрәсең сорап язучылар да булган. 39-40 Бәдрисез елларда авылда шундый шыксыз хәбәр йөри иде. Шәмсетдин Бәдри хат язган. Керәшин майы кайчан катса, шул чакны без дә кайтырбыз дигән. Бәдри шуннан сугышка киткән. Һәм бер дә шикләнмичә әйтергә мөмкин, аның үлеме дә шулай үзенчә Бәдричәрәк булгандыр. Мондый горурлык күрәсең һөнәрчеләрнең барысы өчен дә хас булган. Итекче Җиһан Шабзый бар иде. Акыллы, тәртипле, кыска холыклы кеше. Итектән кайтышлый, ул Дөбияз ягына 4-5 айга чыга иде. Арча станциясенә килеп төшкән. Кораллар авыр. Кайтасы юл 20 чакрым. Базар көн туры килгән. Җиһан Шабзый базарда кул чанасы эзли башлаган. Пошалым авылы Арча базарына чана торгыза иде. Арадан берсе Җиһан Шабзыйга бәйләнгән. Ал минекен, гомерлек бу дигән. Шунда горур һөнәрче кыска холыклы Җиһан Шабзый ышкынган. Син дигән, фәләнеңне фәлән иткән нәрсә? Миңа гомер буе чана тарттырмакчымыни? Миңа бит ул коралларны төяп кайту өчен генә кирәк. Аннары мишкә яган бит мин аны. Шулай дулаган да, икенче, телсезрәк чаначыдан тегенең күз алдында кыйммәткәрәк бәягә чана сатып алган. Әле киткәндә дә дулаган. Кара син аны, гомер буе миңа чана тарттырмакчы. Бирермен мин. Тегүче Хөснетдин абзый да шундый сыйфатлары белән аерылып тора иде. Анысы тегүдән кайткач, яз башында кыр эшләренә керешкәнче бер аратна типтереп алырга ярата иде. Типтерү дә һич эшәргә яратудан түгел, бары тик кеше арасында менә без булай да итә алабыз дигән кыяфәт өчен генә иде. Хөснетдин абзыйның СССР дәүләт банкасы алдында җинаяте бар. Ел сайын әнә шул типтереп йөргән көннәрендә урамда агай-ине ирләр җыелган урында ул кесәсеннән 3-лекме 5-лекме чыгарып, тәмәке кәгазенә кытлык еллар, кешене шаккатыр шул кәгазгә тәмәке төреп тарта иде. Әмма бу инде типтерү атнасының соңгы көннәрендә йомгаклау концерты була иде. Һәм аның таза саллы гәүдәле хатыны Гыйльмини Сәтти, Хөснетдин абзый үзе бик җыйнак гәүдәле, җиңел сөякле кеше, әлеге атнада бик җиңел холыклы да була белә иде. Бу гастрольгә чик куеп, өенә кайткан картын 4 шарлы агач караватка сузып сала да, өстенә менеп атланып утыра һәм үзе тегәр җепле күзлеген киеп Юсуф китабын укый иде. Бичаралар, алар дөньяда юк инде. Сугыштан соң малайлары өйләнеп тормыш корган якка, Иделнең теге ягына, Тәмте ягына китеп торды алар. Хөснетдин абзый Тәмте ягына сыер җигеп үзенең тегү машинасын зиңгер салып барды. Озак еллардан соң туган авылга кунакка кайтканнар. 57 елның июнь айы булса кирәк. Хөснетдин абзыйның гастрольләре тукталганга 20 еллар чамасы узган икән. Очрашуга теге елларны искә алды. Хей, яшь чакта бәйрәм көнне дуслар белән очрашканда бер пруштукны полштофа җибәрә торган иде гына иптәш. Ат ите ашап шаярганда берни дә юк аның. Любей суыкта атны бияләй белән җикмәдең инде аны иптәш. Без сөйләшеп утырабыз. Мин аспирант. Хөснетдин абзый мине бу дөньядагы иң зур галим дип белә, ялгыша бичара. Туган авылда безнең йортта шулай утырабыз.
Миңа шайтан кирде. Хөснетдин абзый, ничексең? Синең яшьчәкне бер искә төшереп алыйкмы дим? Өстәл астыннан вишневая дип кәгазь сугылган кара, авыр пыялалы зур бер шешә алам. Литр дигәннәр. Хөснетдин абзый дерелдәп куя. Юк, иптәш, что син, ураза вакыт ди. Карт-кыры июньнең узын көннәрендә ураза тотып җәфа чиккән вакыт иде. Минем ди ураза кергәннән бирле авызга алганым юк. Әле менә сагынуга чыдый алмыйча кайттык. Гыйлеминес әйтә, туган нигезгә зиратка дуга укып китик ди. Уразага кирдек. Хәтта шәригатьтә мусафир кешегә рөхсәт ителә дип әйткәннәр әйтүен. Ул ниндидер бер өмет белән Гыйлеминесәттигә карап алды. Гыйлеминесәтти исә өстәл өстенә япкан ашъяулыкның пошмагын бөтерә-бөтерә әнигә сөйли иде. Өстәл буш, ураза вакыт. Шуннан соң нитеп Йосыфның күлмәген алып, 40 кәҗәсен тотып суеп, шуның канына Йосыфның күлмәген буяп, хәзрәти Якубның каршына китереп куеп. Йосыф Зөләйха кыссасы турында мин күпме генә фәнни хезмәт укымадым. Бу турыда ничә генә лекция тыңламадым. Әмма алсу эре чәчәкле шәл яулыгы белән бүтән аркасын җилкәсен каплаган Гыйлеминесәттинең урындык яртысын гына алып, килеп Йосыф кыссасын укыгандагы кебек көчле тәэсирне бер җирдә дә алмадым. Гыйлеминесәтти өстәл астыннан менеп утырган теге явыз шешәгә кинәт карап тынсыз калды. Син дим, син, җүләрләнмә. Хөснетдин абзый бер аңа, бер миңа карады. Мәсьәләнең җеп ұшы һәм ахыры минем кулда иде. Мин үзем булдырадырлык фәлсәфәгә керештем. Булай сөйләдем. Гыйлеминесәтти, сез гомер буе юньле кешеләр булдыгыз. Сез күчеп киткәч авылда ям кимеде. Сез яшәгән урам ятим калды. Сез миңа атасыз балага авыр елларда күпме ризык бирдегез. Мин сезнең аркада исән калдым. Инде сез улаеп, туган җирегезне сагынып монда кайткансыз. Шәригать юл кешесенә ураза тотуны мәҗбүри түгел дип әйтә. Моны мин беләм. Инде Хөснетдин абзыйның да мондый зәмзәм суы капмаганына күптән икән. Тагын кайчан күрешәбез? Үз гомерендә бер кемгә начарлык эшләмәгән. Гомер буе җир сөргән, кешеләргә матур киемнәр тегеп, аларны матур иткән. Колхозда теләсә нинди авыр хезмәтне башкарып килгән бер гөнаһсыз Хөснетдин абзыйдан бер стакан шушы зәмзәм суын Алла кызганырмыни? Күрәм, Гыйлеминесәтти какшады. Чөнки үз коралы шәригатьне эшкә җиктем. Шулай да тиз генә бирешмәде. 70-кә якынлашып килгәндә, ураза аенда мин кыюландым. Хөснетдин абзый да күзләрен мөлдерәтеп миңа карап тора иде. Бу караштан мин шуны аңладым. Әйдә, иптәш, тагын бераз. Һәм сүзгә ул да катнашты. Шушы басу исләрен бер иснәргә, үз чишмәбезнең суын бер эчәргә, шушы агачларның яфрак кыштырдавын бер тыңларга, әллә ниләр бирерлек була. Ул хөкүмәт теккән шалбар кесәсеннән, шалбарны монда ул гел үзе тегеп кия иде, таушалган кулъяулыгы чыгарды. Гыйлеминесәтти биреште. Я Аллаһ, үзең ярлыка дип авыр сулады да әнигә таба борылды. Шия суы тамырларга йөгерде. Әни белән Гыйлеминесәтти стенадагы гирле сәгатькә карый-карый, авыз ачарга әле 5 сәгатьләр чамасы вакыт бар, сөйләшәләр. Мин исә Хөснетдин абзыйны тыңлыйм. Ул бер дә сөйли белми, ләкин мин аны аңлыйм. Әйтмәгән сүзләрен дә аңлыйм. Шуннан шул, иптәш, күрше күлән бик ярата. Баштарак кием тектем. Хәзер тектермиләр, кибеткә кайта. Аннан алма бакчасына эшкә кердем. Анда һәр колхозның үз алма бакчасы бар, иптәш. Мине яраталар. Тик иптәш, йөрәк үз урынында түгел. Бабай дип эндәшәләр. Хөснетдин абзый дигән кеше юк. Исемне дә белмиләр. Аннан зиңгер машинасын чормага менгереп куйдым. Бик жәлкә, иптәш. Ул мин сиңа әйтим, андагы алма бакчаларын күрсәң, алар чәчәк атканда, оҗмах шушы микән әллә дип уйлыйм мин. Тик иптәш, менә әле килешли Масра юлына килдек. Бездәге баллы куәт, күк чәчәк, билчән чәчәге исе. Көзен тырналар төшә торган Масра түре. Андагы рәшәләр, алар юк инде аның. Иптәш, Тырна елгасы. Миңа авыр. Түр якта инде күчеп, карават кырына яртылаш утырган Гыйлеминесәтти шуа-шуа китап сөйли. Гәүһәр таштыр, вәләкин гади таш улмас. Тикмә кеше гәүһәр кадерен кыяс кылмас.
Bu nazımның qadrini ahmaq bilməz, aqil kişi dыңлар, аңлар, bilir imdi. İkinci günni алар таң белән Масра юлынан чыгып киттеләр. Масра юлы гомернең гомер буена безнең авыл кешеләрен читкә узаткан, читтәгеләрне кайтарган юл. Хөснетдин абзый үр артына күмелгәнче 2-3 тапкыр туктап, борылып авылга карап алды. Гыйльминисатти борылмады. Июньнең йомшак, тыгыз таң җилендә аның кәбестә яфрагы кадәр ал чәчәкләр бизәгән шәл яулыгы җилферди иде. Әни белән без моңаеп карап калдык. Бу Хөснетдин тегүченең соңгы китүе, соңгы борылып каравы иде. Таң җиле исә иде. Шул вакыт Гыйльминисаттиның көйле ипле ритмына кушылып хикаят әйтәсе килде. Акрын искел сабах җиленә үтәрсәң, хакыйкать Юсуфымнан ис тотарсән, җәрәхәтем уңалмага сән җитәрсәң, сән искәли шат хөррәм улдым имди. Шул җәй беткәндә Хөснетдин абзый гүр иясе булган. Хәер кайтуы кайчан булса, шул елны үләсе булган икән. Ә ул сузган, белеп сузган. Аның зиңгер машинасы кайда икән хәзер? Алма ашап үскән тәмте ягы малайлары ихтимал, аны инде металл җыю атналыгында чормадан табып алганнардыр. Ай бу дөнья, акрын искел сабах җиле. Җиде аршынлы бүрәнә белән. Гатият абзый бер дә арттырмыйча әйткәндә, Уральск шәһәрендә Тукайның үзенә тужурка тегеп биргән ак тегүче. Тукайның Уральск шәһәрендә кулына газета тотып төшкән рәсем булырга тиеш, ди Гатият абзый. Укый яза белми торган мәһабәт гәүдәле мыеклы карт. Бармы шул? Бармы? Өйләрендә бер китап юк. Малайлары сугышта үлеп беткәннәр, бер генә онук та юк. Бармы шул? Менә шуны мин тектем. Тукайның Уральск шәһәрендәге тормышын сөйләгәндә, Гатият абзыйның күзләре учкынланып китә. Сизәм, барысында булганча, язылганча сөйли. Габдулла Кариевны, Муртаза байны, Камил Мутыйгыйны, Мутыйгулла хәзрәтне белеп күреп сөйли. Шиккә калам. Әмма шунысын да беләм. Гатият абзый бер әлифбадан бер хәреф тә танымый, хәтер генә эшли. Иске кишетнең Хәкимҗан белән мине Тукай бик яратты. Якташлар дип йөртә иде. Без байда хезмәт итәбез. Бер кичәдә Тукай шигырын укыды, Саилче турында. Шунда Саилче итеп Хәкимҗанны чыгарып бастырды. Шуңа карап шигырь укыды. Шуннан соң Хәкимҗанны урамда очраткан бер кеше "Хәерче, хәерче" дип кычкырып көлә иде. Гатият абзыйның сөйләгәннәре дөп-дөрес. Бу истәлекләр Тукай томнарының искәрмәләрендә бар. Чагыштырып карыйм, бер генә хилафлык та юк. Гатият абзый ак тегүче, ягъни авылдагы укытучыларга, фельдшерларга, агрономнарга, шәһәрдән ялга кайткан кешеләргә затлы киемнәр тегә иде. Аның тегәргә яраткан киемнәре толстовка, Лев Толстой исеме белән аталган кием, вельветтан тегелә, тезгә җитәрлек узынлыкта, күкрәктә 2 кисә, путалы, янда 2 кисә, зимнәштүрке чалбар, тужурка, җәйге яки кышкы пальто. Сугыш башланыр алдыннан авылда тегү артеле ачылды. Солдат киеме бияләй бүрек тегә башладылар. Ак тегүчеләр шунда керде. Әмма Гатият абзый колхозда калды. Аның мәһабәт саллы гәүдәсенә күрә эш бар иде. Барабаннан тарттырылган саламны 3 җәпле агач сәнәк белән күтәреп өскә бирә, эскерт очлап тора иде.
Qırda kibən uçlauda kültə şümələlərin bir urunğa taşıb kibən qoyulaydı, Qatiyat abzı qaramağında buldu. Onun bilən soңғы uçrашuu xətirdə qalğan. Onun сөйләгәннәре Qazan otları jurnalında basılıb çıxmağan idi әле. Qatiyat abzı avulның жәй көнен, аның да көтү кайткан вакытын бик ярата. Шул сәгатьтә ул тау буендағы ширәмлекләрдә йөри. Қолын қаш өстенә куеп, аргы яктан бирге якка карап торырга ярата иде. Һәм сүзнең тәмен белеп, сюжет корып сөйли иде. Кич, әле кояш батмаган. Qatiyat абзый яшел ширәмлеккә салынган бүрәнәдә утыра. Өстендә үзе теккән юл күлмәк, үзе теккән постау жилет, башында эшләпә. Урамда сарык бәтиләре авазы. Аңгыра бәтиләр әниләрен югалтып, адашып, капка сайын кычкырып йөриләр. Әниләрен дә танырлык түгел, иләмсез итеп кыркып юннарын алганнар да, бер уч юннарын калдырып зәңгәр яки кызыл лента бәйләгәннәр. Ямсезләнеп сырлы бәләк булганнар да калганнар. Үз ямсезлекләреннән үзләре уялгандай ахмакларча кычкыралар. Qatiyat абзый исә ип белән гәп кора. Бер көн шулай көтү алдыннан гына Низамилар күпереннән чыгып киләм. Кәефем яхшы. Йомшак кына җил исә, бөтен әйләнә тирәгә май үләне кычыткан исе таралган. Үпкәңә бәреп керә инде мин сиңа әйтим. Күпердән чыгып киләм. И ул аста бакалар кычкыра. Ул мин сиңа әйтим вак балык үрлей. И ул мин сиңа әйтим тал песиендә кортлар гүжли. Әле кояш көтү әллә нәрсәсенә иртәрәк кайта. Шулай хозурланып күпердән атлап чыгып киләм. Бер вакыт яра бит тез астына китереп тундырдылар. 7 аршынлы бүрәнә белән китереп төрттеләрмени? 6-7 адым алга сүрлегеп барып төштем. Күтәрелеп карасам, теге нәсел тәкәсе меринос икән. Танавын җыерып, күзләрен тундырып ямсызланып тора. Шур тумай тери. 2 көн буе ыл суында кычыткан төнәтмәсендә утырдым, мунча яктырып. Арада әле генә солдаттан кайткан күрше егете Гарифулла да утыра иде. Ул сорый куйды. Алайса, быел сабантуй көрәшен башлаган инде син, Qatiyat абзый, дип көлде. Qatiyat абзый рәнҗеп аңа таба борылды һәм калын саргылт мыекларын сыпырып куйды. Авызыңны бик җырма күрше. Әлле мин. Нәрсә, әллә бил алышабызмы? Qatiyat абзыйның күзләре очкынланып китте. Истәлекләргә бирелде. Хей, егетләр. Уральскида вакытта Кари Габдулласы, Габдулла Кариевны ул шулай дип кенә искә ала иде. Белән көрәшә идек без. Тукай Габдулласы елмаеп карап торыр иде. Ул ябык, җыйнак, теге таза, миңа торырлык. Qatiyat абзыйның бу сөйләгәннәре Казан утларында һәм Габдулла Кариев турындагы истәлекләр китабында басылып чыкты. Истәлекләр таза яшь солдат Гарифулланың яшел ширәмлектә нык кына бил алышып, Qatiyat абзыйны тәгәрәтеп салуы белән тәмамланды. Qatiyat абзый торды, эшләпәсен каккалап киде, чалбар күлмәкләрен рәтләде һәм сагышлы елмаеп авыр сулады. Булмый икән инде никәш, диде. Бу минутта ул кызганыч иде. Бераз хәл алгач, тагын истәлек сөйләп алды. Хәзер ашавым кысылды, аппетит начар, диде. Ашау хуты иркен булгандамы, Кари Габдулласы белән бер вакыт Казанда һәршәүнеккә кердек. Китертте бу кыздырган 2 үрдәк. Аша туган ди. Сезнең солдат халкына бәлки бу сирәк эләгәдер. Вәт ашау, вәт яшьлек. Кари Габдулласы бик задур егет. Ә минем солдаттан кайтыш, Казанда булак буенда очраштык. Ашасаң ашыйсың, ашамасаң авызыңа җыгып сала. Хей, ул вакыттагы куәт булса иде. Qatiyat абзый шул елны сабантуй көрәшен эшләпә астыннан гына карап торган. Уртага кереп, элеккеге гадәт буенча кысылып катышып йөрмәгән. Ә июнь ахырында урынга егылган. Авырып ятканда күрше кызы кереп аңа Казан утларында басылган мәкаләне укыган. Qatiyat абзый шунда бик борчылган. Хей Алла, дип урыныннан торып утырган ул. Аның китапта чыгасын белсәм, мин моны гына сөйлидериммени? Әле бит безнең Тукай Габдулласы белән. Әле теге казаклар безне куып тараткан көнне Тукайга камчы шүткән эләкмәде? Хей Алла. Мин аның белән яңадан күрешергә барганда, Qatiyat абзыйның ак кәфенгә төрелгән озын, искиткеч сузынкы гәүдәсе янына утырып, картлар тәһлил әйтәләр иде. Мин килеп кергәч аптырап калдылар. Янәсе укыган кеше моны ошатырмы юкмы? Картлар янына барып утырдым. Тынычландылар. Qatiyat абзыйның гәүдәсе өстендә тәһлил әйтүнең кирәге юк иде.
Тукайга тужурка теккән, гомер буе кеше матурлаган, авыр сугыш елларында бер үзлексез кибән салган, эскерт өйгән кешедә нинди гөнаһ булсын ди. Гадият абзыйны сугышта ятып калган 3 малае белән күрешергә дип, әнә шулай чистартып, җир уенына салдылар. Җир шары шулай тагын бер юньле кешене үзенә алды. Берәү улдан, берәү кыздан. Авылда акушерлык хезмәтен башкаручы 2 әби бар иде. Газетти һәм Гайшетти. Алар дөньяга бик күп юньле бәндәләр тудырып, авылларда медпунктлар ачылгач, үз теләкләре белән дөньядан китеп бардылар. Үзләре аякка бастырган кешеләр өчен җир өсте бераз бушасын дигәндәй, тын гына, шыпырт кына китеп бардылар. Газетти минем әби, киндек әбисе. Мин аңа үз гомеремдә бер бүләк тә бирә алмадым. Әгәр хәзер ул исән булса, мин аңа авылга кайткан сайын күчтәнәч, кием салымнан бүләк алып кайтыр идем. Ләкин ул минем зур үскәнне көтеп тора алмады. Камыт аяклары белән авыш-тәвеш килеп урамнан бер юантык карчык барса, ул Газетти. Һәр кем белән исәнләшә, һәр бала янында туктый. Инде урамда мине очратса, башымнан бисмилла әйтеп сыпыра да елап җибәрә. Тәүфиклы булып үз балам, анаң сине бик авырлык белән тапты, дип яшь куя. Гомумән, үз гомеремдә мин Газеттинең еламаган чагын күрмәдем. Мине очраткан сайын ул күз яше койды. Аның үзе таптырган балаларны ярату формасы шул булган икән. Башка малайлар белән сөйләшеп аңлашкач ачыкланды. Һәр берсен үзе таптырган баланы очраткач башыннан сыйпый да елап җибәрә икән. Тәүфиклы булып үз балам, анаң сине бик авырлык белән тапты ди икән. Әни янына килгәндә дә алар шулай бала тәүфигы турында сөйләшәләр иде. Бер хикәят тә истә калган. Имеш, бер егет карт авыру әнисен арка кыштырып 3000 чакрым ераклыктагы изге суга алып барып кайткан. Кайткач бер акыл иясеннән сораган. Мин дигән әниемне сауыктыру өчен 3000 чакрым ераклыкка аны арка кыштырып алып барып кайттым. Анам алдында минем бурычым үтәлдеме инде? Хей, дигән акыл иясе. Хей, бу беләсеңме нәрсә? Бу хезмәтең синең анаңның 1 минутлык тулгагына да тормый. Адәм баласы дөньяга әнә шулай авырлык белән килә икән. Газеттинең анаң сине бик авырлык белән тапты дигән сүзе миңа карата аеруча туры килә иде. Әнинең тулгагы нәкъ бер тәүлек дәвам иткән. Хәле бик авырлангач, Газетти әтигә әйткән: "Бар дигән, докторга ат җибәр. Аллага тапшырдык. Хәле шәптән түгел, үзең янында утыр" дигән. 10 чакрымдагы шүриле марҗасын алырга төнлә ат җибәргәннәр. Буранда ниһаять безнең авылның уты күренгән. Безнең өйнең тәрәзәләре бик зур. Әти 2 якка да гөлт итеп 10-20 лампалар кабызып куйган. Доктор көтәләр икән. Әмма доктор зур тәрәзәләр гөлт иткән утлар күргәч, "Кайсы йортка? Тегеңә түгелме?" дип ат тоткан абзыйның дилбегәсенә ябышкан. "Әйе шуңа" дигән абзый. "Алайса бер атыңны" дип акушерка киреләнгән. "Кулак йортыдыр ул." "Юк, юк" дигән абзый. "Элеккеге мөгаллим йорты." Акушерка шуннан соң гына риза булган. Әти кулак булса, мин дә, әни дә үләсе икәнбез. Доктор килгәч, Газетти әти бүлмәсенә чыгып йылый-йылый дуга укып утырган. Мин дөньяга килгәч, әти доктор хатынны өстәл янына утырткан һәм юлда туңгансыздыр дип бер чәй чокыры кагор биргән. Акушерка кунып ук калган. "Анаң бер тәүлек җәфаланды сине таба алмыйча, зинһар анаңа игелекле бул." Газетти гомер буе миңа шуны теләде. Әнигә күпмедер игелек күрсәттем.
Әмма дөньядагы иң якын кешеләремнән булган Газзат дигәдә, шүриле акушеркасына да, утлар яндырып бу дөньяга мине көткән әтигә дә файда күрсәтә алмадым. Рәхмәт әйтә алмадым. Бу дөньяда минем шулай итеп үзем белгән 3 бурычым калды. Гайшәтти. Анысы дөньяда бер генә. Дөньяда андый икенче каршы була алмый. Ни өчен? Беренчедән, Гайшәтти гомере буе үзе дөньяга китергән балаларның хәлен белеп йөрде. Аның ниндидер графигы бар иде ахрысы. Икенчедән, дөньяда Гайшәтти кебек 2 бүрек киеп йөргән бүтән карчыкның булуы мөмкин түгел. Тамакларын урам җиленнән, ишек тәрәзә җиленнән саклап төренеп йөргән ат казанган халык артистлары фәләннәрне күргәнем бар. Син авызыңны күтәреп клуб ишеге янында тәмәке тартып торганда, бугазын әллә ниткән шарфлар белән урап, май айы сәхнәгә таба җырчы кирип китә. Вәли карт үзенең чалгысын ничек карап тотса, Гатия абзый үзенең зингер машинасын ничек кадерләсә, теге җырчы үзенең бугазын шулай кадерли. Иң кыйммәтле урын, иң кыйммәтле хезмәт коралы. Гайшәтти исә башын саклый иде. Күз алдына китерегез. Кышның көне өегезгә әкрен генә бер шүмәлчек килеп керә. Бүтән йорт аякка баса, ду шат килә. Әби килгән, Гайшә әби килгән. Үземнең әби килгән, киндек әбием килгән. Ләкин әби үзе юк әле. Әлегә шүмәлчек кенә бар. Һәм бала-чага теге шүмәлчекне сүтәргә керешә. Шүмәлчек исендә Гайшәтти барын бүтән кеше белә, ләкин сүтәргә шуны табарга кирәк. Гайшәттине тапканчы әлбәттә байтак эш бар әле. Башта яшел шакмаклы юрган хәтле зур шәлне шүмәлчек өстеннән аласы. Әлеге шәл астында колакчынлы бүрек. Бүрекне аласы. Шуннан аста кәҗә мамыгыннан бик яхшы шәл, нафталинисе килеп тора, аны да аласы. Шуны алгач, бәрән тиресеннән тегелгән бер түгәрәк бүрек чыга. Гайшәттигә хәтләле ира. Бәрән бүректән соң зур алсу чәчәкле шәл яулык. Аны сүтеп аласың. Зур чәчәкле шәл яулыктан соң гына гадәти баш яулыгы күренә һәм җыерчыклы мөлаем йөз хәрәкәткә килә. Хәерле бәрәкәт бирсен йортка, исән-сау торамсыз, дип Гайшәтти елмая. Андый елмаю, андый самимилек, андый якынлык. Аннан Гайшәтти дөньяга чыгарга үзе виза биргән балаларны сөя. Син ни атла әле? Безнең авылда карт кашык бер кайчанда ни исемле дип сорамады. Шулай шул. Мин әле онытканыйм. Сиңа бәбекәем арыш урагы җитсә унтула инде. Менә монысының исемен беләм, Зәйнәгетдин. Сүннәткә утырттыгызмы әле? Бик яхшы булым. Каз суйганда сиңа да җитеп тула бит инде. Гайшәтти безнең гаиләдә дә кадерле әби. Әни сөйли иде. Имеш, әти ерак юлга чыкканда, әни янында Гайшәттине калдырган. Гайшәтти, кишетсен колагың, мин кайтканда өйдә малай булсын дигән. Шаярып булай дигән. Малай булмаса, күземә дә күренәсе булма. Бер катлы саф күңелле Гайшәтти бичара моны чын йөрәктән кабул иткән. Бичараның бәхетсезлегенә каршы әни кыз бала тапкан. Ул арада, төш авышканда, Теләче базарыннан әти дә кайтып төшкән. Улы урыс капканы дөбердәтеп ачып ат белән ишек алдына килеп кергән. Лапас астында толыплар кагып ат туарып матавыкланганда, җылы парлы өйдән башына бер генә кат шәл бөркәнеп, бер генә бүрек кигән Гайшәтти килеп чыккан. Ул гаепле кеше сыман башын түбән игән дә, әтигә карамыйча гына: "Анысы инде Ходай эше, анысы Ходай эше. Берәү улдан, берәү кыздан, берәү улдан, берәү кыздан. Ходай эше ул." Әти шул вакытта Гайшәттине мәңге онытмаслык итеп шатландырган. Гайшәтти, бала сәламәт тудымы? Әнисе сәламәтме? Әйдә өйгә керик, сөенеч бүләге бирәм дип, сабыйларча шатланган карчыкны өйгә алып кереп киткән. Берәү улдан, берәү кыздан дигәннең мәгънәсе булай икән. Бер төрле ата-ана улдан игелек күрә, икенче бер төрлесе кыздан. Тормыш моны раслады. Гайшәтти дөньяга китергән улларның бик күбесе илне саклап сугыш кырларында ятып калды. Гайшәтти дөньяга китергән бик күп кызлар яшьтән егетләре сугышта шәһид китү аркасында карт кызлар булып туган нигезләрендә утырып калды һәм ата-анага игелек күрсәтеп картайды. Ил уллардан,
ota-ana qizlaridan igilik ko'rdi. Xayr, buni ayırıp bilgilawi qiyin. Тик bir нәрсә генә бәхәссез. Безнең авылда Гайшәтти белән Газзәтти якты дөньяга чыгарышкан малайлар да, кызлар да илгә, йортка, ата-анага игелекле булдылар. Председатель Хайф. Хамит абзый революцияга кадәр Казанда Суворовское подворье янында, хәзерге яңа театр салынып яткан урын, иске Масраның Әсәд байда тегүче булып эшләгән. Юл аркылы гына Болгар номерлары. Анда Тукай яши. Тукай ара-тирә Суворовское подворьега пилбән ашарга керә. Тегүче Хамит та шунда. Тукай белән яшьтәшләр дә, якташлар да. Тукай берничә мәртәбә аннан үзенә чалбар, күлмәк тектерә. Карт кеше буларны оештырып сөйләмиме дияр идең. Хамит абзый бик зур төгәллек белән Тукайның бүлмә номерын, аның янына килеп йөргән кешеләрне атый. Гайнан ишан мөритләренең кием формасын, Мөхәммәтҗан Хафизның күфер почмагындагы шкафын барысында төп төгәл сөйли. Хамит абзый солдат буларак Беренче Бөтендөнья сугышында катнашкан. Сугыштан өенә кайтып барганда, Казандагы дуслары янына керсә, Казанда кыямәт, урам сугышлары икән. Хәрби киемле Хамит солдатны аклар үз сафларына бастырып, кулына корал бирәләр. Хамит солдат әле ярасы төзәлеп тә бетмәгән. Кемнәр өчен, нәрсә өчен сугышасын белмичә йөргәндә, кемнәрдер булар отрядын чорнап та ала, коралсызландырып тезеп тә куя. Тегеләрнең командиры әйтә: "Сез ди үз халкыгызга каршы корал күтәрдегез. Сезгә хәрби кыр суды үлем җәзасы бирде" дип кәгазь укый да, ул арада строй кырында беренче булып басып торганын шартлатып атып тайга. Дер-дер киләм дип искә ала Хамит ага. Нәрсә әйтергә белмим. Бер тиенлек гаебем юк бит. Революция булган икән, ә мин белмим. Шунда карыйм, командир янында берәү тора. Таныш. Иванов фамилияле рус солдаты. Резервта бергә торган идек. Көчкә хәл алып, "Товарищ Иванов!" дип кычкырдым. Иванов та мине танып алды да командирына әйтте: "Бу диде әйбәт солдат, татар. Ул диде начар юлга басмас. Ул үзенең неграмотный булу аркасында гына булар арасына эләккән." Стройдан чыгардылар. Иванов кулын бирде. "Син нәрсә, Хайдаров ди? Башыңа ат типтем әллә? Революция булды, революция" дип минем аркадан какты. Шулай исән калдым. Хамит абзый шуннан соң гомер буе авылда кием текте. Әмма заказны ул читтән ала иде. Чөнки Хамит абзый ак тегүче. Ул елларда авылда әле костюм киюче юк, халык күбрәк кара тегүчеләр белән эш итә. Гомер буе Хамит абзыйның капка төбендә тарантаслы ат торды. Аның клиентлары гадәттә арчадан, зур начальниклар арасыннан була иде. Райком, райбашкарма, редакция, җир бүлеге, финанс бүлеге, банк, больница кешеләре 20 чакрымнан килеп заказ биреп китәләр иде. Хәтта военкомга да мундир, галифе кебек әйберләрне ул тегә иде. Хамит абзый үзе бик культуралы киенә. Борын астында нәкъ рафинат шикәр шапмагы зурлыгында мыек йөртә. Башында һәр вакыт кызыл плюш өсле тупый бүрек, чалбары үтүкләнгән була, кыска пальтосының кыек кисәләренә кулларын тыгып, кызу-кызу узып китә иде. Сөйләшкәндә дә, эшләгәндә дә темпны ярата иде. Аның турында халык сөйли иде. Имеш, гомеренә кысыр аш ашаганы юк, көн сайын итле аш. Булса булыр, аларның үй алдында һәр вакыт тәмле ис борынга бәрелә иде, тагын сөйлиләр иде, хатын-кыз бала чагага бик коры икән дип. Хатыны сүзне озын итеп сөйли торган
Биби Нисаның исемен тутырып әйтеп торырга аның вакыты булмый, һәм ул аңа гомер буе Биса дип кенә аваз экономияләп дәште. Быелгы бәрәңге өй астына сыймас, базга салыйк ди икән Биса. Шту син ди икән Хәмит абзый, базның стеналары начар, ишеп бетәр ул. Юк, ди Биса, әнә, узган ел һәдия туллалар салды бит, безнеке төсле базлары, аларны кышымәде. Шту син дип каршы тора Хәмит абзый. Үзе кызу зәңгәр габардин галифе үтекли. Район милиция начальнигы бүген килеп алырга тиеш. Шту син, диде Хәмит абзый җиңелә. Ну караны, өшесә башың сары май. Дип хатынын кисәтеп тә куя. Март уртасында базны ачалар. Хәмит абзый йөгерә сәнәк белән салам ташый, бәрәңгенең өстен чистарта. Әлегә Биса өйдә. Чистартып бетерсәләр күрәләр, 2 чиләк бәрәңге өшегән. Рәвеше кыяфәте биткән. Хәмит абзый сәнәкне карга кадый да, уч төбен төкерекләп өйгә торып йөгерә. Ну бирәм дип йөгерә. Әмма нәкъ шул вакыт капкага кашовкалы ат килеп туктый. Һәм парлы кунак ишек алдына килеп керә. Карасалар, күрше авылдан бажай белән балдыз икән. Хәмит абзыйның ачуы урталай өзелеп кала. Кунакларны өйгә кертеп шишендерәләр, Биса апа аш салып җибәрә, ыгызыгы, әмма шул көнне Хәмит абзый кунаклар янында артын төртеп 3 минутта утыра алмый. Сөйләүләренә караганда ул көне буе баз белән өй арасында йөгереп бөтерелеп йөргән. Ну, көне туры килмәде. Көне буе ул башка бер сүз дә әйтмәгән. Сугыш башланган атнада ук аны колхозның председателе итеп куйдылар. Менә шунда йөгереп тә күрсәтте инде Хәмит абзый. Урамнан тупый бүрекле кыска пальто ялт кына узып китсә, аның эчендә һич шиксез Хәмит абзый. Ни арада узадыр, әле амбарда, әле сушилкада, әле идарәдә. Хәмит абзый бер юлы бүтән җирдә була ала иде. Ләкин грамотасы бик түбән булганлыктан, кәгазь, печать белән эш итү аңа бик авыр иде. 41 елның көзендә кинәт кенә кар явып, бүтән шүмәләләр, кибәннәр, бәрәңге күчләре кар астында калды. Бираздан җебетте. Кыш буе ындыр сугылды, икмәкнең игешиге булмады. Халык председательдән гел аванс сорап торды. Хәмит абзый исә эшләгән кешедән берни дә кызганмады. Аны урамнан йөгереп узганда гына тотып туктаталар да аванс сорыйлар иде. Хәмит абзый исә худ белән барганда туктатуларына бераз рәнҗүле чырай чыгара да, кесәсеннән гәзит кәгазе алып, капка баганасына куеп карандаш белән яза иде. Бу инде амбарга алып бару өчен бер документ була. Кладовщик ул язуны очлы тимер чыбыкка кадап җыеп бара. Гәзит кәгазе нәкъ хәзерге трамвай талоны зурлыгында була. Анда исә капка баганасының сырлары беленеп торган карандаш изе. Ни бары 3 сүз. 12 кг хайф. Ул инде бәлки ф хәрефе үк булмагандыр. Аның инде Хайдаров дип язасы килгәндер. Ләкин грамота аз булганлыктан шулай килеп чыга иде. Колхозчы бер вакыт аны инде хайф дип кенә йөртә башлады. Явызрак яшүсмерләр гәзит кәгазеннән үзләре дә байтак хайф ясаганнар. Тик берсе арттырып җибәреп, 32 кг хайф дип язылган кәгазь белән килеп тотылгач кына бу системаны туктаттылар. Фронтовик бер егет яраланып кайтканчы, Хәмит абзый колхоз белән җитәкчелек итте. Үз эшен яратып, янып киеп эшләде, кешеләрне рәнҗетмәде. Сугыштан соңгы елларда Хәмит абзый кибеттә эшләп алды. Анда да шулай җиңел сөякле булды. Кибеткә чәй, шикәр, кием салымның яңа гына кайта башлаган вакыты. Прилавка артында Хәмит абзый бер үзлексез йөгеренә кабалана. Теге чалбар олыларга ярыймы ул? Дип әдәп белән генә бер хатын эндәшә. Хәмит абзый чалбарны прилавкага китереп тә сала, ни арада кабып өлгергәндер, авызыннан су бөркеп җибәрә дә, әллә каян гына кайнар үтүк тартып чыгарып, чыжылдатып үтүкли дә башлый. Әлбәттә чалбар алына. Хәмит абый, теге пычак ничә тиен тора? Ялт. Хәмит абзыйның кулында инде кайрак, пычак Гали пәкесенә әверелә. Безнең авылда үткән пычакны Гали пәкесе дип йөртәләр, ихтимал дини мифологиядәндер. Кыскасы, Хәмит абзый эшләгәндә халык кирәккә дә, кирәкмәскә дә гел кибеткә йөри торган булды. Чөнки Хәмит абзый кибеткә кеше килеп керүгә хәрәкәткә килә, кыбырсып йөгеренә башлый иде. Иптәш, менә бу чалгы берәү генә. Менә кара, тавышы нинди. Берәү генә бу, берәү генә.
İpteş, менә җәяле пышкы полотнасы кайтты. Ни бары икәү, әйдәле. Ул полотноны тотып йөгереп урамга чыга. Полотноны бүгеп түгәрәк ясый да кинәт ышкындыра. Кинәт турайган пышкы шыжылдап өскә кибет биеклеге күтәрелә һәм турайып шыжылдап аяк астына килеп төшә. Хәмит абзыйның күзләре яна, шатлана. Күрдеңме, иптәш? Ишеттеңме? Әллә икесен дә үземә алырга микән, иптәш? Корыш бит, чын корыш, иптәш. Хәмит абзый минем әтине бик яратып искә ала иде. Һәм мин атасыз үскән малай, иртәгә армиягә китәсе көнне аның янына кибеткә күрешергә кердем. Иртәгә китәм, исәнлектә күрешик, Хәмит абый, дидем. Ул гадәтенчә йөгеренде, кибетнең эшен тутырып бөтерелде, стенадагы сәгатькә күз ташлады да, «Хей, иптәш, эш сәгате чыккан бит», дип кибетнең тәрәзә капкачларын япты. Ишекне эчтән бикләде дә керосин лампасын кабызды. 50 грамм дип ду шат килде. Һәм башта 50 грамм портвейнны үзе авыз итте. Аны үз гомерендә шуннан да ары эчми дип әйтәләр иде. Аннан хәерле юл теләп миңа кул сузды. 50 грамм дип ашыктырды. Юл аягы, исән-сау кайт, иптәш, исән-сау кайт. Кибеттән чыгар алдыннан күңелен эшкәреп, тавышын тыеп кына бер җыр җырлады. Әйдә, дуслар, җыелышып чыгыйк әле сайранга, ашыйк, ичик, уйныйк, көлик, калсын дошманы хайранга. Зөлфия. Безнең авылда андый чибәр, андый уңган кыз хәзер бар микән? Мин авылда бик еш кына балаларны күзәтәм. Җәйнең эссе көнендә аякларына резин итек киеп, велосипедка утырып йөриләр. Я әниләренең кулына итәгенә ябышып кибет юлында гомер уздыралар. Күпме бала күзлек кия. Көзен укытучылар күпме баланы комиссиягә алып барып, ярдәмче мәктәпкә урнаштыралар. Миңа сөйләделәр, бер бала беренче класска кергәндә әле төсләрне аера алмый икән. Яшелне кызылдан, караны актан. Ә бер бала 6нчы класста тамагы тук, үсте бөтен, йортта эшләтмиләр. 11 фәннән 2 алган. Әнисе җыелыштан кайтып әтисенә сөйли икән. Менә безнең Гәсәвинең 11 икелесе чыккан. Малай шунда рәнҗеп әнисен белдергән. Ялганлап утырган булма. 7се бирле бит соңаның дигән. Монысын җае килгәндә әйтим. Безнең авыл ата-аналарының традицион 1-2 гадәте бар. Бала яхшы укыса, ата-ана үзенең эш нәтиҗәсе дип билгели. Начар укыса, укытучыдан. Тагын, бала начар укыса, ата-аналар җыелышына әни кеше йөри. Яхшы укыса, бары тик әти генә. Безнең күрше Зөлфиягә 4 класстан ары укырга туры килмәде. Менә ул укып күрсәткән булыр иде. Бу кызда белмим нинди генә талантлар ачыла алмыйча сүнеп күмелеп калды икән. Әгәр безнең авылда безнең буын балалары әдәбиятны, фольклорны яратып үскәннәр икән, моның белән без беренче чиратта Зөлфиягә бурычлы. Һәр кичне ул бигрәк тә көзге яктагы караңгы кичләрне ярата иде. Зөлфияләр капка төбенә җыелабыз. Шунда караңгыда безнең өчен дөньяның иң серле, иң куркыныч, иң кызыксындыргыч капкалары ачыла. Зөлфия авылның әллә кай якларын белә. Утмуртлардан килгән борынгы традицияләр авылда әле дә яши иде. Күп гаиләнең үзенә генә хас берәр хикмәтле әйберсе, тылсымлы көче бар иде. Зөлфия буларның барысын да белә. Сафиларда бүре уыннан аллергиядан дәвалау өчен бүре койрыгы бар ди. Корт чагып бүре уы булса, шуларга гына барасы.
Аларның келәт астында сасы көзән бар. Гомере буе яши. Шуңа күрше тирәдә тавык кырыла. Ничек кырыламы? Тавык китәклегенә керә дә, башы белән идәнгә таянып, артын кунакчага юнәлтеп, тавыкларга таба сыйыклык сиптерә. Берәр тавыкка шул эләксә, шуның сасылыгына чыдый алмыйча тавык егылып төшә. Менә шуңа күрә сасы көзән диләр аны. Сафыйларның күршесендә генә Дәүләт шалар. Дәүләт шап зөйлгән, аннан калган хатыны сихерче. Зөлфия шуны сөйли. Дәүләт ша хатынының өенә кергәнегез бармы? Бер кирип карагыз әле. Әллә нәрсәләр генә укый да өрә. Шуннан бөтен өйләре күлгә әйләнә. Бер вакыт үрдәкләр гүзеп йөри башлый. Дәүләт ша хатыны укына. Менә бер көнне әти күргән. Төнлә урамда эт шикелле бөкрәйгән дә дүр таяклап чабады. Үзе воу килеп өрә икән. Үзе тувалга ат тизәге җыяды. Узган кыш фокусчы килгәч клубка кирдегезме? Бер фокусын да эшли алмады бит. Ник дисезме? Әнисе җыйган ат тизәген малае кесәсенә салып кергән. Ат тизәге салып кирсәң, фокусчы үзенең сихрын эшли алмый инде ул. Малае яшьтән сугышка китеп Германиягә хәтле барып җитте. Орден медальләр тагып Арчадан авылга кадәр карлы юлда фаралы трофей велосипедына утырып кайтты. Хәзер 7 бала атасы сугыш ветераны. Закир хатынында бүсер ташы бар ди Зөлфия. Яңа туган баланың кайберсе бик илак була. Әнә шул таш белән баланың өчен бик узак ышкырга кирәк. Бик узак ышкыгач шуннан бер кыл чыга. Шул кылны алгач кына бала исәеп китә, елаудан туктый. Шуннан да баласы елак кешеләр өйләренә Закир абзыйның бу хикмәтле хатынын чакыралар иде. Зөлфия агач башына менү буенча авылда чемпионка иде. Урманда, авылда ул менә алмаган агач башы, ул актарып карамаган кош уясы була алмый иде. Сафыйларның бакчасында әле теге кыргый заманнардан калган 20 метр биеклегендәге бер кара чыршы бар иде. Шуның иң очында һәр язны карга оясы була иде. Зөлфия шуның очына ук менә һәм каргалар белән пыр тузып сугышып, безгә күрсәтергә дип бер күкәй алып төшә һәм аннан менгереп куя иде. Көне буе аның белән йөргәндә нинди генә шумлыклар эшләмисең, күбрәге шаһид буласың. Зөлфия һич тә кирәксезгә бары тик маҗарасына гына кызыгып, көпә-көндез авылның бөтен бакчаларын көйдереп чыга иде. Бакчага кем кергән? Ах, дуңгыз, тагын Зөлфия кергән. Ну тотсам. Бакчага керү һич тә үзе өчен түгел, үзе белән ияреп йөргән кичкенә балалар өчен була иде. Кеше бакчасыннан алып чыккан 2-3 кыярны, 2-3 шалканны ул балаларга өләшеп бетерә. Үзе авыз да итми кала иде. Аның тирән кисәле күлмәгендә һәр вакыт кыяр, кишер, алма, йомырка, борчак кузагы, тузлаган, симертелгән шомырт кебек нәрсәләр була иде. Кешегә нәрсә дә булса бирү аның өчен зур бәхет иде. Син мәсәлән аны-моны уйламыйча капка төбенә чыгып басасың. Шул вакыт 7 кат җир астыннан дәшкәндәй синең исемеңне әйтәләр. Кемен дәште икән дип каранырга өлгермисең, тып итеп синең аяк астына бер кишер килеп төшә. Күпмедер вакыттан күреп аласың. Күрше Камәр түтинең шомырт башында ак фин снайперы кебек яфракка төренгән Зөлфия утыра. Моны беркем дә күрмәячәк. Һәм һичшиксез уланда шомырт чимнәп, шуны туз белән итәгендә сикертеп, шомырт симертеп утыра. Зөлфия көне буе күрше һәм үз бакчалары хисабына балалар сыйлый. Күршеләрдән жалобы шактый җыелгач, атнага бер тапкыр аны кичен әтисе кыйный. Озак итеп, нык итеп. Безгә бу көннәрдә бик күңелсез була. 2-3 көн узгач, бер мәлне капка төбендә торганда сиңа тагын каяндыр эндәшәләр һәм тып итеп аяк башыңа ук бер кыяр килеп бәрелә. Зөлфия. Бу юлы үзләренең чурма тәрәзәсеннән. Зөлфия бакча караклыгында йөргәндә әтисе тарафыннан гына түгел, бакча хуҗаларыннан да кыйнала иде. Хәтердә калган. Шама белән 35нче ел. Җәй, урак өсте. Бакчаларда сары тәлинкә булып көнбагыш көләчләнеп утырган вакыт. Зөлфия безне сыйлыйм дип бичара күршедәге Газиз катыны дигән тол хатынның бакчасына кереп сары чәчәкле бер табак көнбагыш алып чыккан иде. Нәкъ шуны бүлгәләп ятканда гына баш өстенә көлтә куеп, чишмәдә чылатып икенче көнне кырда көлтә бавы ясар өчен уракчылар бер көлтәне баш өстенә куеп алып кайталар иде. Газиз катыны кайтып төште. Ул гомер буе тул яшәп 2 шук егет, ул егетләрнең берсе өлкән лейтенант иде, фаҗигале рәвештә һәлак булды, һәм бер кызны аякка бастырып килгән. Авыр тормыш алып барган бу усал хатыннан барыбыз да курка идек. Мин бу юлларны язып ятканда гына авылда ишеттем.
Газиз катыны бишара 90-ны узып, үзебезнең якны сагынып, акылы иләсләнеп Фирганәдә кызы кулында дөньядан киткән. Усал хатын иде. Усаллык тол хатынга яшәү өчен бердән-бер юл. Әйе, кайтып та керде, баш өстендәге көлтәсен тавык үләне баскан ишек алдына атып та бәрде, бакчая калус-лус атлап чыгып та китте. Без Киртә буендагы алабута кычыткан әрекмән урманына ышыкланып ята идек. Газиз катыны танык булып безнең үскә килә башлады. Безнең чыдамлык җитмәде, шыбырдашып Киртә буеннан шәшелдек, уңны-соңны белмичә төрле якка торып йөгердек. Шул вакыт Газиз катынының яман сүгенү сүзе һәм лап-луп йөгергәне ишетелде. Ах, чукынчык, шул ата карак Зөлфияне тотмасам! Ул безнең белән бөтенләй кызыксынмаганын белгәч, без Зөлфия өчен борчылып урамга чыктык. Без чыкканда трагедия үзенең финалына якынлаша иде. Мәчет ишегалды белән Вәли картның бәрәңге бакчасы арасында 1 метр киңлегендә генә тар тыкрык бар. Зөлфия шул тар тыкрыкка элдертте. Басу ягына чыкса, аны 20 Газиз катыны да тота алмаячак иде, ләкин Зөлфия бишара бер нәрсәне белми иде. Урамнан кырга кош-корт чыкмасын дип кичә генә Вәли карт тыкрыкның теге башын читән белән бикләп куйган, тупик ясаган иде. Ашлык өлгергәндә казурдак чыкмасын дип ел сайын шулай вакытлыча бикләп торалар иде. Әмма жан саклау өчен йөгергән Зөлфия аны каян уйлап торсын? Йөгереп барып терәлүгә Зөлфия ике дә уйлап тормыйча, читән бутакларын айырып башын тыкты. Тыкты. Һәм бөкрәйеп башын тыккан көе читәнгә эләгеп тә калды. Без тын алырга да куркып карап торабыз. Газиз катыны үзенең корбанына килеп җиткәндә генә мәчет коймасы буеннан шатырдатып, умырып бер көлдә кычыткан алды һәм башын теге якка да бу якка да ала алмыйча тыпырчынган Зөлфия янына килде. Явыз хатын инде йөгерми иде. Килде. Һәм без куркудан бер-беребезнең беләкләренә ябыштык. Арт ягын палачка әзерләп куйган бишара Зөлфияның күлмәктән башка эштә бер киеме дә юк икәне беленде. Явыз хатын исә аны ярты кочак кычыткан миллеге белән арттан өйкәләде. Менә сиңа ата жулик дип чажда чыш китерде. Зөлфияны олырак кызлар күтәреп алып кайттылар. Берәр атна ул урамга чыкмады. Аны бек каты шишенгән дип сөйләп йөрделәр. Ул елларда безнең өчен ашаудан кала иң кадерле нәрсә дәфтәр белән китап иде. Китап дигәннән Зөлфия каян тапкандыр, шул елларда ук ул 38нчы еллар тирәсе Совет әдәбияты журналын укып барган икән. Без исә дөньяда андый журналның барын ишеткәнебез дә юк. Бүтән укыганыбыз яшь Ленинчада басылган Гали баба һәм 40 карак һәм пионер каләмендә басылган примитив бер-ике поэма иде. Яфракларын силки-силки шаулый кара урман, бер кечкенә малай бара урман юлыннан дип башланып киткән бер поэмада Алик исемле малай 2-3 аңгыра япон разведчикларын тотып, бер коралсыз безнең заставага китереп тапшыра. Икенче бер поэма булай башлана иде. Көн кояшлы, һич торасы килми авылда. Акбай белән икәүләшеп киттек урманга. Чыкты арттан кулак эте чапканны күреп, анда да бер кечкенә малай урмандагы бүтән бер банданы дуракка чыгара һәм тоттыра. Зөлфия исә бер көнне безгә караңгы кичтә Гашыйк Гарип дигән бер әкият сөйләде. Безнең йөрәкләр дөп-дөп типте. Хикмәтле Гашыйк Гарип, Маһл Мехри, Хөршидбәк дигән кеше исемнәрен, Эрзерум, Карс кебек шәһәр исемнәрен беренче тапкыр без шунда ишеттек. Ул әкияттән Зөлфияның бер җөмләсе, безнеңчә әйтелмәгән бер фигыль истә калган. Ни эшләмәк кирәк, ди Хөршидбәк. Шул сихри бер кичтә мин дөньяда Кавказ дигән серле бер ил барын. Ул якларда исемнәре безгә охшаш халыклар барын белдем. Һәм Эрзерум, Карс исемнәренә мәңгегә гашыйк булдым. Шул кичтән соң 35 еллар узгач, китапханәдә Совет әдәбияты журналы саннарын актарып утырганда, мин бер вакыт сискәнеп киттем. Анда Михаил Юрьевич Лермонтовның бу әкиятен татарчага тәрҗемә итеп бастырганнар икән. Һәм мин ашыга теге җөмләне эзләдем. Бар, нәкъ шулай. Нишләмәк кирәк, диде Хөршидбәк. Актара торгач ачыкланды. Зөлфия караңгы кичләрдә безгә сөйләгән кара ясаучы малай, шалом алейхим, яктыга таба Иван Франко һәм аулак өйдә ялгыш бер егетне үтереп,
Шуны мичтә төне буе яндырган, ахырдан сөргөнгә сөрелгән ике кыз турындагы хикәяләр барысы да шул елларда Совет әдәбияты журналында басылганнар икән. Мондый реалистик әдәбият дәресләре көзге караңгы кичләрдә еш кына котышкыч фольклор әсәрләре белән чиратлаштырылып алып барыла иде. Зөлфия сөйләгән әкиятләрдә әллә ниткән куркыныч моментлар була иде, һәм һәр кичне берничә бала шул куркыныч моментны сөйләгәндә дерелдәп урыныннан сикереп тора да, йомылып өенә йөгерә иде. Әмма шул ук бала икенче кичне тагын Зөлфияләр капка төбендәге эскәмиягә килеп утыра һәм әкият көтә иде. Ә Зөлфиянең куркыныч җөмләләре менә мондыйрак була иде. Шуннан соң иртә белән яктырга чыгып карасалар, теге егетне бичара үтереп мәчет манарасына алып менеп, ишәгеләрен буй-буй элеп куйганнар ди. Яки шуннан соң бу карчык нишләп бик узак торды икән дип күпер астына төшеп карасалар, теге шатыр-шутыр нәрсәдер ашап утыра икән. Карасалар, шунда яткан бер мәйтнең колагын кимерә икән. Бу җөмләләр әлбәттә бик күп баланы өенә йөгертә торган җөмләләр иде. Инде дәфтәргә килсәк. Без беренчедә, Зөлфия исә үз гомерендә алачак белеменең соңгы классында 4-нчедә иде. Дәфтәр юк, дәфтәр җитми. Ул еллардагы матур тышлы дәфтәрләр. Хәзер дә шулай матур микән алар? Ал тышлы аппак юка кәгазьгә сыек зәңгәр тар линияләр уздырылган юллы дәфтәр. Сыек яшькелт тышлы, іші шакмаклы, кыек сызыклы дәфтәр. Ал тышлысы язу, матур язу өчен. Зәңгәр тышлысы арифметик өчен әйбәт була. Яңа дәфтәрнең исе баш әйләнә, күзгә яшь килә. Дәфтәр тышындагы хикмәтле рәсемнәр. Әнә Пушкин, аның үлеменә 100 елны билгеләгән чакта без беренчедә идек. Дәфтәр тышында көдрә Пушкин, ни гаҗәп, бармагында йөзек. Ирләр йөзек киямени? Ирләр чәчен кырдырып алдырырга тиеш, ә бу? Дәфтәр тышында аның шигыре «Я памятник себе воздвиг». Икенче бер дәфтәр тышында рәсем. Князь Олег хазарларга поход чыгарга әзерләнә. Аста шигырь. «Как ныне сбирается». Безнең өебез урамнан эчкәрәк кирип салынган. Һәм кышларын без мәхәббәт кар дәрьясы эчендә ялгыз утырып калабыз. Март айы җитсә, бөтен кояш безнеке. Тәрәзә белән тигезләп салынган кар дәрьясы Масра юлына ук җәелеп тоташкан. Ул җем-җем итә. Өйдә әллә бүрәнәләрдән, әллә тәрәзә пәрдәләреннән алсу нур тулган. Әни мичтималап йөри, ә өстәлдә алсы тышлы дәфтәр. Мин аңа язып утырам. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле, җен һәм убыр. Алсу тышлы дәфтәр миңа әле дә март айының кояшта җемелдәгән кар диңгезен, мич алдында ризык әзерләп йөргән әнинең нурлы йөзен хәтерләтә. Тагын март айының кичләре, тулы айлы көмеш кичләр. Ул кичне җир өстенә чыккан бөтен ай нуры безнең өйдә. Өй түрендәге кар дәрьясында. Энә табарлык якты, ай яктысына безнең авылда чагыштыру бер генә. Ай нуры өйгә тулгач, мин яткан җирдән шыбырт кына торып утырам һәм өстәлдәге дәфтәремне алам. Яшькелт тышлысын. Миңа нигәдер шул яшькелт тышлы дәфтәр белән дөньядагы ай нуры икесе бер булып тоела. Мин шул дәфтәремне күкрәгемә кысам да, хыялым белән ай нурында еракта очам. Еракта калын тун кигән Папанинны, хикмәтле шлем кигән Чкаловны, бозау тикле эт җитәкләгән хәрби фуражкалы Карацюпаны күрәм. Шулай озак хыялланам. Ә ай үзенең яшькелт нурларын безнең кар диңгезендә ялгыз утырган өебезнең зур тәрәзәләреннән көчләп тутырасымын. Яз буе дәфтәргә тилмердек. Алдагы уку елы өчен җәен дә дәфтәр сатмадылар. Һәм яңа партия кайтмыйча сатмаячакларын да әйттеләр. Ә 1 сентябрьдә дәфтәр белән барасы бик килә иде. Нишләргә? Зөлфия бар бит дөньяда. Бу турыда ул да уйлап йөри икән. Һәм бер кичне Зөлфия абзар артына хәрби совет җыйды. Моңа минем яшьтәшләрдән Габдрәкыйп һәм Нурислам чакырылды. Оператив план төзелде. Эш моннан гыйбарәт. Мәктәпнең алгы классында бикле шкафта узган елдан калган 100-200 чамасы дәфтәр бар. Бурычлар булай бүленде.
Иртәгә нәкъ шушы вакытта мәктәп ишек алдына безнең койма буена җыелабыз. Калганын Зөлфия оештыра. 31 августның әллә ниткән шыксыз, болытлы, җилле бер киче иде. Мәктәп коймасы буена утыртылган безнең бакчадагы 4 топыл шомлы шаулый. Җыелдык. Шыпырт сөйләшәбез. Мине мондай операцияләрдә файдалану өчен бернигә дә яраксыз малайны ничек мине моңа катнаштырдылар икән, әле дә аңламыйм. Зөлфия мәктәп ишек алдына сакка куя. Кеше кара килә башласа, мин хәбәр итәргә тиеш. Нурислам дулап алды. Фәлән итим ди. Синең эс асат. Кесе килә башласа, торасың да дөгерәсең, ә без калабыз ди. Габдракип мәктәп йозагын ача да чолан эчендә кала. Нурислам белән Зөлфия класска керәләр. Класс ишеге төбендә Нурислам кала. Шкафның ишеге ике якка ачыла, аңа йозак эленгән, әмма ишекләре эчтән келә белән эләктермәгән. Димәк, кул сыярлык. Монысын Зөлфия башкара. Ахырдан бөлү хәтерлек коэффициенты буенча. Мин дер-дер килеп топыл төбендә утырдым. Чыннан да мәктәп ишек алдына кеше килеп керсә, мин нишләр идем икән? Хәзер уйлыйм, иптәшләргә хыянат иткән булыр идем. Нинди кабахәт малай булып калыр идем мин. Мине хәтта кыйнамаслар да иде. Бәхетем булган, берәү дә килмәде. Караңгыда дәфтәр бүлдек. Миңа унау, 2 малайга 20-шәр тиде, Зөлфиянеке исәпләнергә тиеш түгел иде һәм ташыган бәхеткә чыдый алмыйча без йөгерешеп таралдык. Беркемгә, туганнарга, иптәшләргә әйтмәскә вәгъдәләр бирештек. Иртәгесен алдан сөйләшкән буенча, бер-беребез янына килмәдек, урамнан узганда бәхетле күз карашлары белән генә аралаштык. Мин көненә 10 мәртәбәдер чормага менеп теге дәфтәрләрне сыпырып, борынга тидереп иснәп карадым. 4-се иң яратканы алтышлы, берсе зәңгәр, калганнары яшькелт ай нуры төсле иде. Шулай да Нурисламны өендә фаш иткәннәр. Дөресрәге, буларны каян алдың дип кыскач, абыйсы Мәгъфурга үзе сөйләгән. 1-2 көннән ындыр артында кас саклап йөргәндә Мәгъфур минем янга килде дә, "Сезгә моның өчен 10 ел үтермә, фәлән итим", диде. Мин берничә көннәр буе кара хәсрәттә булдым. Сорокны тутырып кайтканда 18дә булам. Әни 57 яшьлек карчык була, бичара. Бу хәсрәткә ничек түзәр икән ул? Теге дәфтәрләрне без әлбәттә 2-3 ел буе тота алмадык. Мәгъфур да 18 яшьтән сугышка китеп шунда ятып калды. Җиләк җыю буенча балалар арасында Мәрфуга карчыктан кала иң зур абруй Зөлфиядә иде. Кичтән җиләк вакытында Зөлфияләр капка төбендә оперативка була. Ничәдә торырга, кемнәрне ияртергә, кемнәрне юк, нинди савыт алырга һәм урманның кайсы кварталына барырга. Җиләкле урыннарның исеме бар. Кайын җиләге үсә торган урыннар: 2 Нара тарасы, Чыршылык, Галиулла шүнлеге, Торна елгасы, Зирек саз арты, Төплек, Пимәр каенлыгы, Чыбыклы юл арты, телефон линиясе. Визир ярганда бирелгән исем, Казган юл буе, Кардон алды, арты һәм башкалар. Кура җиләге булса, Төплек арты, 17нче квартал, 217нче квартал. Казиле фермасы арты, Казиле колхозы, җәен телефонлы юл буена урман лагерына сыерлар чыгара иде. 15нче квартал 97, сирәк кенә 78. Башыңны еп кичтән Зөлфия янына киләсең, куркып кына сорыйсың, әйтмәсә. Иртәгә нишлибез? Барабызмы? Зөлфиянең бу вакытта телеграф стилендә кыска җөмләләре була. Буйырган булса, кая? Киң полосага. Киң полоса дигән сүздән киселгән ачыклык. Ничәдә? Көтү куганда. Савытны ниндине? Полоска тиз җитеп торыр. Артса күлмәк итәгенә. Кемнәр? Шәйхулланы йәртмибез, Зөләйха белән Рәшидә дә калып торыр, гел ашыйлар, җыю турында уйламыйлар да. Зыңгырт, тимер келәле авыр капка ябылды, Зөлфия юк булды. Зыңгырт, тимер келәле авыр капка ачылды, Зөлфияны ай күрде, кояш алды, көтү куалар икән. Артыннан торып йөгерәсең, авылны чыкканчы Зөлфия берәүгә дә бер сүз дәшми. Урман юлына чыккач туктап, барлау үткәрә. Әлбәттә, кичен исемлектән сызылган берәр бала булмый калмый, Зөлфия аңа авыр караш ташлый, теге бичара башын иеп басып тора. Әмма Зөлфия бик гуманлы, яхшы холыклы кеше иде.
Урман буена килеп җиткәч, Зөлфия мендәр тышы кадәр зурлыктагы әрекмәннәрне зелпе куак төпләреннән чаш-чаш китереп умырып ала. Урман буенда ташланган иске чабата булмый калмый. Зөлфия әрекмән белән аягын урый да, кешедән калган иске чабатаны киеп, чыжылдатып куак арасына кирип китә. Кура җиләге җыйганда чиләге тулмыйча кешегә эндәшми, ә чиләк тиз тула. Аннан ул иптәшләренә җыеша. Безнең авыл балаларының бик матур бер гадәте бар иде. Савыт тулгач өстенә сабагы тәлгәше белән үзеп сабаклы җиләк утырта идек. Анысы кайтып кергәч тә әнигә, әни җиләге. Бу изге, бу һәр балада бар. Әтигә түгел, әнигә. Моны Зөлфия бик каты күзәтә иде. Әйдәгез, әниләргә берәр сабак кадыйк та кузгалыйк. Безнең арада әниләре үлгән Таифә, Мансур, Мәгъсум исемле 3 бала бар иде. Алар нишләде икән ул чакта? Алар хәзер өчесе дә Казанда, очрашкач шуны сорарга кирәк әле. Без бәләкәй чакларда табигатьнең бик кызык гадәте бар иде. Урман буена чыгабыз. Зөлфия әрекмәнле чабатасын салып ташлый. Чабатаны ташлау аны питомник киртәсенә элеп кую дигән сүз. Димәк, кирәк кеше файдалансын. Аннан питомник киртәсенең юан баганасы башына бер-ике җиләк куясың. Монысы урман иясенә. Шулай итсәң, ул иртәгә дә җиләкне күп таптыра. Шатланышып кайтып китәбез. Юлыбыз югары су буе дигән хикмәтле елгадан. Бу елга урманнан чыга да, кичкенә-кичкенә күлләр булып өзелгәләп, ялганып, 2 чакрым буе чәчәкле күбрәк давыл чәчәге тар уйсулык булып авылга кадәр кайта. Су кыйнабыз. Бик кичкенә күлләр. Хәзер уйлыйм, буларның диаметры 3-4 метрдан да ары түгел иде. Һәрберсенең исеме бар. Түгәрәк күл, Шәкерт күле, Узынча, Кызыл ярасты. Шул күлләрдә кыйна-кыйна кайтканда, һәр көн, һәр кайтканда урман өстеннән гөлдерәп кара булыт чыга. Һәм ни хикмәт, без кайтып җитәргә ярты чакрымнар кала безне керендереп, ут уйнатып, җир селкетеп, дөбердәп, яшенле яңгыр уза иде. Манма су булып кайтасың. Син кайтканда ялт итеп кояш чыккан, җылы парлы бер көн. Бу без җиләк җыйган һәр көнне шулай иде. Ә безнең авылда җиләк вакытында җиләккә бармый калган баланы кешегә дә санамыйлар иде. Һәм без һәр көнне урманда идек. Сугыш вакытында Зөлфия 14, 15, 16 яшьләрне кичерде. 41-42 елның рәхимсез кышында салкыннар 40 белән 48 градус тирәсендә уйнады. Колхозның икмәген кырдан ташырга, әвеслектә сугарга, амбарга, сушилкага ташырга, загат зернога илтергә кирәк иде. Буларның барысы да Зөлфиягә эләкте. Колхоз эшенең иң авыр урынында әрсез Зөлфия була иде. Шомырт кара чәчләрен яулык астыннан чыгарып, телен тешләп бер эшкә тотынса, аңа эш чыдамады. Төнге смена гел Зөлфиянеке булды. Учар кышлар җыгылып төшәрлек салкында көлтә керткән, капчык күтәргән Зөлфиянең кызарган ялангач тез башы, алсу үкчәсе күренеп йөрү берәүне дә гаҗәпләндерми иде. Ул үзе һәр вакыт оптимист булды. Ара-тирә Зөлфия яшүсмерләрнең аулак өен оештыручы, шунда иптәш кызларыннан берәр уч он, унар бәрәңге җыеп, аулак аш пешерүче, аулак өйдә уеннар оештыручы, Маша карт булып чабата көен уйнап күрсәтүче, Чуар Нигаш булып чабата көенә биюче, әтисе булып җырлаучы һәм башка бик күп рольләрдә чыгыш ясаучы була иде. Шул ук вакытта ул мирдән җыелып пешерелгән аулак өй боткасының бер өлешен урлап, аулак өйгә керергә хокукы булмаган, яше җитмәгән әллә кемнәргә ашата. Ботканың кимүенә тавыш чыгарган иптәш кызларын адаштырып, ызгыштырып та ала иде. Үз йортларында да аның дәрәҗәсе әллә ни зур булмады. Йортта булган малны, байлыкны Зөлфия мохтаҗларга, ятимнәргә өләшергә бик ярата иде. Кызыбыз тугач, мин аңа Зөлфия дип исем кушмакчы булган идем. Уйлана торгач, бу фикеремнән кире кайттым. Әгәр минем кызым Зөлфия кебек гуманлы, аның кебек йылдам, өлгер, кешеләргә ярдәмчел булмаса, ул бит таш калада, асфальт бетонда үсәчәк. Каты авырып дөньядан вакытсыз киткән бишара Зөлфиянең рухын кимсетмимме, рәнҗетмимме мин? Бу исемне мин хәтеремдәге Зөлфия белән генә бәйле рәвештә сакларга булдым.
Шәл бәйләдем. Безнең авыл халкының төп чыгышы утмуртлардан булса кирәк. Һәр хәлдә авыл интернациональ. Түбән оч арлары бу инде авылның 4тән 1 өлеше дигән сүз. Паник учы керәшеннәрдән дип әле дә ышанып сөйлиләр. Анысы тагын 4тән 1 өлеш. Күрше авылларда шулай. Галиәскәр Камал әтисенең авылы Сикиртән бер дә ялгышсыз марилардан татарга әйләнгән авыл. Ике кешенең берсе сары кашлы, кызгылт сары эре сипкелле зәңгәр күзле. Бу турыда Галиәскәр Камал да әйтеп калдырган. Арча юлына таба 2 масра, югары һәм түбән масра. Галиәскәр Камалның язуынча гарәпләр. Галиәскәр Камал белми язмас. Ул түбән масрада мәдрәсәдә укыган. Аның әнисе шул авылныкы. Масраны ул Мисыр сүзеннән килеп чыккан дип аңлата һәм ихтимал хаклыдыр. Анда ирләр озын буйлы, эре тешле, кап-кара кашлары килеп кушылган, үзенә бер айрым кешеләр. Алар имеш Казан ханлыгы чорында миссионерлар ролендә бу якка Мари, Удмурт тулы урманлы авыллар чигенә килеп урнашканнар. Миссионерлыкның конкрет программасы да булган. Мөселманлыкка чыккан халыкның ир балаларын сүннәткә утыртырга кирәк икән. Эре тешле, куе тоташ кашлы масра картлары. Алар безнең бала чакта иң куркыныч кешеләр иде. Әйтик, 3-4 яшьтә чакта Масра бабай килгән дигән хәбәр бөтен авыл малайларын кот чыккыч халәткә китерә. Ул хәбәр таралган көнне урамда уеннар туктала, малайлар кырга, урманга кача, кичрәкләр абзар, мунча, келәт тирәләрендә көн буе берни ашамыйча, эчмичә яшеренеп ята иде. Ул көнне малайлар арасында изге принциплардан саналган бердәмлек, дуслык өчен җанны фида кылу кебек принциплар бөтенләй юкка чыга. Ул законнар бура абзардагы тагарак астына керә, пешәнлеккә менеп яшеренә, өй астына төшеп борчалы, коры туфраклы нигездә качып ята иде. 5-6 сәгать көне буе, теләсәң төне буе. Масра бабай алай өй сайын киреп йөрми иде йөрүен. Шулай да узышлый гына сәлам бирә. Сәламын алган кешеләр кайвакытта сорап куялар иде. Ва галейкум ассалам, Әхмәт Файыз агай. Киләсе җомгада бер әйләнә алмассыңмы? Минем Зәйнәгетдингә 5 яшь тулып килә бит. Хакыннан тормас идек. Зәйнәгетдин бичара теше тешкә бәрелеп өй астының җиллек тишегеннән моны тыңлап ята һәм белә. Бетте, мәсьәлә хәл ителде. Алдагы җомгада моның канын коячаклар. Бу кутылгысыз. Кая гына качма, кайларда гына ятма, бу кутылгысыз. Бу һәлакәт, Хидрия намайт. Зәйнәгетдин атна буе ут юта. Ул әле көн тәртибен белми. Җомга ничә көннән була ул? Әле ничә көн яшисе бар? Ничек кенә шул көнне иртә торып кырга чыгып качарга? Я атабзарына барып тагар астына ятарга? Я әвәслектәге иске салам искертенә куыш ясап киреп ятарга. Менә шул исәпләр белән йөри торгач, җомга да килеп җитә. Әмма Зәйнәгетдин әле аның килгәнен белми. Бер көн иртән аны гомердә булмаганча йомшак сүз белән уяталар. Өйдә чисталык, казанда ит пешә, тәрәзә араларына кызыл башлы сөлгеләр элгәннәр. Май бәйрәме дияр идең, әле кар бетмәгән. Ашарга утырса, ни гаҗәп, бар тәмле моның алдында. Әтисе дә, әнисе дә ара-тираның башыннан сыпырып алалар. Буялган йомырка, кортлы май, хәтта 2 конфет. Зәйнәгетдиннең авыз колакка җитә. Күңелле генә сөйләшеп шулай чәй эчеп утырганда, кемдер чылан баганасын кага. Әти кеше ашык-пошык чыгып йөгерә. Гөлдер-гөлдер сөйләшкән тавыш. Өй ишеге ачыла. Я Рабби! Ишектән әти кешегә ияреп, эре тешле, озын буйлы, куе кашлы бабай керә. Ассаламу галейкум. Әти кеше шатлыклы каушаган. Ва галейкум ассалам, Әхмәт Файыз агай. Әйдүк, түрдән уз. Зәйнәгетдиннең йөзе ак киндергә әйләнә. Ашау онытыла, каптым, беттем. Ул еламакчы була, әмма еларлык куәт хәл юк.
Аннан соң ире тишле карт та бер дә әле сиздерми, әтисе белән бергә тәмләп чәй эчәләр. Малайга караучы да юк. Тик әни кеше генә йөгереп шалтырап йөри. Каяндыр нәрсәгәдер су сала, сөлгеләр әзерли. Ул арада пыр туздырып Зәйнәгетдиннең ике апасын урамга куып чыгара. Үзе ашыга, үзе шатлана. Чәй тәмам. Малайга әле һаман карамыйлар. Менә әнисе Зәйнәгетдинне чакырып ала, яшел сандыкны зыңгырдатып ачып, аннан җиләк сабыны исе бәреп торган төргәк ала. Менә балакаем сиңа, тәти күлмәк ыштан ди. Күлмәген беренче майда киярсең, ә менә ыштанын бүген үк ки. Ачык авыз Зәйнәгетдин шундук иске ыштанын салып куя, һәм шундук сәкегә җәйгән киез белән мендәрне күрә. Менә шушында ятып ки улым ди әнисе, һәм мич өстендә калай тартмадан җәһәт кенә бер пряник алып малайга тоттыра. Ятып аша улым, ятып аша. Күз ачып йомганчы Зәйнәгетдиннең аяклары янына ире теш килеп утыра. Хәзер балакай, хәзер, чыбын тешләгән кебек кенә була ул дип, бөтен тешләренә йылмая. Һәм шул арада нәрсәдер бөтен тәнне чәнчеп ала. Ире теш кискен хәрәкәт белән селтәнеп, нәрсәнедер мич өстенә ыргыткан сыман итә. Зәйнәгетдин 3 көн буе шул урында ята. Әлегә һаман теге яңа ыштанны кияргә ярамый. Ул һаман әле искесе белән бергә баш очында ята. Зәйнәгетдин йокыга киткән саен авыр саташа. Күзен йомуга аның аяклары янына ире тешле кот чыккыч бер кеше килә. Кайвакытта аның 4 кулы, 2 башы була. Килгән саен хәзер, чыбын тешләгән кебек кенә була, ди дә көлә. Кайвакытта хахылдап көлә. Зәйнәгетдин ыңгырашып уянып китә. Терелгәч тә ул иң беренче эш итеп мич өстен карамакчы була. Ләкин анда менә алмый. Әнисе әйтә, Масра бабай кисеп алган әйберсен мич өстенә ташлый ди. Зәйнәгетдин әллә ничә тапкыр шуны күрсәтүләрен сорый, әмма аңа гел әйтәләр. Беткән инде ул, таракканнар алып киткән инде аны. Нигәдер ышанасы килми. Беренче тапкыр урамга чыккач, бөтен урам малайы җыелып аннан сораша. Авырттымы, кычкырдыңмы, диләр. Барысының да күзләрендә кот чыккыч курку, өркү. Арада иң курыкканы Шәрхәмулла. Аңа инде 9 яшь. Ничә еллар буе Масра бабай килгән саен аңа качарга җай чыгып тора. Шәрхәмулланың бу чуттан үз фәлсәфәсе бар. Нигә җан кыялар дисезме? Мин беләм аны. Әллә сез аны мич өстенә ыргытты дип ышанасызмы? Ул тиклем дүрәк булмагыз. Шәрхәмулла бер җырда белә. Шуны җырлый. Масралар бабалар мәкәш башын алалар. Кечкенә вакытта ул бик сакау иде. Сакау булганлыктан ул Масра бабай дип әйтә алмый, Мәкә бабай дип сөйли иде. Шуннан ул Мәкәгә әйләнеп калды. Мәкә аларның бөтен йортына, энеләренә, сеңелләренә күчте. Аларның нәселен авылда әле дә Мәкә дип йөртәләр. Шәрхәмулланың үлгәненә инде 30 ел, әмма Мәкә сүзе әле дә яши. Шәрхәмулланың Мәкә бабайдан куркуы шул дәрәҗәдә иде ки, урамда чыр-быр килеп уйнаган малайлар шаяртып, "Масра бабай килә!" дип кычкыралар да йөгерешә башлыйлар иде. Шәрхәмулла шул вакытта кинәт кенә агара, катып кала һәм баскан җиреннән күккә карабрак үкерә башлый иде. Юк, бу елау түгел, ә нервный шок була иде. Бераз үкергәч, ул иләмсез хәрәкәтләр белән басуга чыгып чаба һәм арыш арасында, көнбагыш арасында, әвеслек артларында яки сөргән җир өстендә әле тегеләй чаба, әле булай таба йөгерә һәм бер үзлексез үкерә иде. Кайвакытта ул төнге караңгыга кадәр бакча артларында үкереп йөри иде. Аның ул гадәтен белеп алган олы малайлар гомер буе аны мыскыл иттеләр. Урамда мазарда аны тотып алалар да, "Әйдә Мәкә бабайга алып барабыз" дип сәгатьләр буе үкертәләр иде. Шәрхәмулла бичара 12-13 яшьләрдә генә ниндидер хаталык белән ире тешле кулына эләкте. Шуннан соң гомеренә Масраларга кара дошман булды. Арчага барганда юл өстендәге Масраны әйләнеп узарга тырышты. Әтеге авылдаш усаллар 25нче елгылар иде. Шәрхәмулланы үзләре сугышка чыгып киткәнче ирештерделәр. Инде эш беткән булса да, Шәрхәмулла Мәкә бабай дигәндә һаман дер калтырап ала иде. Мин моңа охшаш реакцияны бар тик Шри-Ланка утравындагы бер авылда гына күрдем. Кобра биетүче бер кеше без биргән акчаларны янчыгына салды да, "Тагы бирсәгез, аннан да кызыграгын күрсәтәм" дигәнне аңлатты. Без тагын бирдек. Кобра баш җәймәсен шиндереп тыныч кына сузылып ята иде. Шунда чалмалы Тамил
Шри-Ланкадагы төп милләт киндер каплавычлы тубалын ачты. Тубалдан безнең урманнардагы тиен кадәр генә мангуст килеп чыкты. Я Хода! 2 метр озынлыгындагы тыгыз мускуллы кобраның шул вакытта сикереп әсәренүен, куркуын һәм дерелдәвен күрсәң, туристлар һай да һай килделәр. Кинокамералар чырылдады. Әмин юләр шул вакытта Шәрхимулланың Мәкә бабай сүзенә реакциясын хәтерләп торам. Масра бабай безнең балачактагы иң зур, иң мәкерле, иң көчле дошман иде. Безнең авылда мәктәпкәчә яшьтәге малайларны җиңүнең, куркыту, тәрбияләүнең иң куәтле чарасы Масра бабай иде. Хәер сүз башы шәл бәйләдем иде бит әле. Безнең авыл егетләре ара-тирә Масрадан кыз алып кайталар иде. Масра килене гадәттә төп 2 сыйфатка ия. Булар йорт тотучылар, исрафчыллыкның төп душманнары. Ә безнең авыл бу сыйфатны бик гади итеп саран дип кенә аңлата иде. Масралар сараннар. Икенче сыйфат Масра киленнәре килеп кергән йортта һичшиксез кәҗә барлыкка килә. Бу кутылгысыз. Бу Зәйнәгетдин кутылгысызлыгы. Нигә кәҗә? Ул бит алмагачны кимерә. Ул урамга утыртылган яшь агачны каһәрли. Ул бит яшелчә бакчасының душманы. Әмма Масра киленнәре кәҗәне мамыгы өчен тоталар. Масра киленнәре шәлчеләр. Ә безнең авыл алмагач яшелчә үстерми. Безнең авыл шул Масра киленнәре аркасында гомер буена арча, теләче, шүриле, апас, әтнә, Казан базарларын кәҗә мамык шәлгә рәхәтләндерде. Куян мамык шәл безнең авылда иң дәрәҗәсез, иң шүп бер нәрсә иде. Куян мамыгыннан шәл бүркәнеп килгән кунак кыз безнең авылда үзе белмәгән, үзе аңламаган бер трагик халәткә тап була иде. Йөргән була, эчемне пошыртып. Куян мамык шәл бүркәнгән булып, әҗәт кана ыстырам. Хөкем шулай гына иде. Масралар кичен вакытны әрәм итмичә, ут янына җыелып шәл бәйлиләр. Киленнәр бу хезмәткә кайын-сеңелләрен, кайнаналарын, нәсел-нәсәпне өйрәтәләр. Кич 7 лампа яна. Масра килене шәл бәйли. 4 кич бәйләсә шәл уртасы. Һәр кич сайын бер чите, төрле үрнәк, төрле шилтәр белән. 9нчы кич шәлнең читләрен уртага тегү. Шул кич иң тантаналысы. Шәлне чылатып киергегә тарттыру. Сугыш елларында тул калган Масра киленнәренә мин 3-4 шәл киергесе ясап бирдем. Үземнең апаларда күп шәл бәйләделәр, кәҗә асырадык. Әтидән калган бик күп агачлар бетсә бетте, без шәл бәйләдек. Төн узуга киергедәге шәл кибә. Иртән аны кадаклардан алалар. Матур бер сәнгать әсәре. Шәлнең сыйфатын, бәясен ачыкларга безнең авылны Масралар өйрәтте. Күпереп торган кәҗә мамык шәлнең сыйфаты, бәясе булай билгеләнә. Зур ашъяулык кадәр авыр шәлнең нәкъ урта бер җиреннән 2 бармак беләгенә төтен кебек мамыгыннан эләктерәләр дә асып карыйлар. Шарты бер, җептән тотасы түгел. Шул сынауда мамык өзелмәсә, шәл үзен үзе күтәреп торса, мал затлы. Моның бәясе бар. Затлы шәл бәйләү өчен сыйфатлы мамык кирәк. Ә аны бөтен кәҗә дә бирми. Агач кимергәндә алар барысы да бер дәрәҗәдә, әмма мамык биргәндә аерылалар. Бөтен авылга данлыклы шәлче Масра килене Мәстүрәне, ни өчендер аны Мәчтүрә дип йөртәләр иде, чакыралар. Мәстүрә, бу мамык әйбәт булырмы? Мәстүрә аз сүзле, эшчән җитди күзле, бер чеметем мамык ала да теленә тидереп карый. Аннан шәпшеп китереп авыз алдында гына чәйни. Аннан ишек янындагы чиләккә барып төкерә, иреннәрен сөртә. Кеше хөкем көтә. Бу, ди Мәстүрә, шәл булмас. Алданырсыз, мамыгы тузлы. Әнә Нугманнар кәҗәсенең нәселен булдырыгыз. Ул нәселнең мамыгы коры, тузсыз. Бу шәп түгел. Шәл бәйләү һәр вакытта да җыр белән бара иде. Безнең авыл кызлары кадәр кичләрен җырлаган кешеләр бүтән җирдә булмагандыр дип уйлыйм мин. Яраткан җырлары шәл бәйләдем була иде. Бигрәк тә шәлнең соңгы чите тәмамланганда. Күңелләр күтәренке, эш тәмамланган, алдагы базарда кулга акча керәчәк. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлеме түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Шул арада берәрсе шарт иттереп сагызын шартлата,
Ут янына түгәрәкләнеп утырган кызларның калын таза күкрәкләре бер юлы хәрәкәтләнә һәм көр тавыш белән күтәреп алалар. Очып барып кайтыр идем җаным күбәләк түгел, җаным күбәләк түгел. Җыр ритмына мин йокыга китәм. Иртәгә мин шәл киерергә тиеш. Кадаклар чүкечне әзерләп куясы бар, ә кызлар, киленнәр мине тирбәткән сыман теркелдәтеп җырлыйлар. Тәгидергеннәем. Масра киленнәре безнең авылны әнә шулай кеше матурлау һөнәренә өйрәттеләр. Радиодан шәл бәйләдем җырын тапшырганда мин әле дә тырыш хезмәтчән Масра киленнәрен искә алам. Хәер, ул киленнәрнең авылда инде үз киленнәре байтак. Шәл бәйләү традициясе авылда мәңгегә беркеп калды. Шәл бәйләдем җыры безнең авыл кызларының сугыш вакытында тул калган киленнәрнең тормыш юлдашы, сердәше булды. Шәл бәйләү өчен иң уңай урын аулак өй. Заманында аулак өйләрне бузыклык эшли торган урын дип каршы чыгучылар, тәнкыйть итүчеләр булды. Моны яшьлекләрен оныткан кешеләр язды. Яшь кеше кичен кая барсын? Клубта концерт яки бичер булган көнне аулак өй булмый. Теләсәң дә оештыра алмыйсың. Ә клубың көн сайын ачылмаса? Аулак өй әнә шул халыкның клубсызлыгыннан туган борынгы бер гадәте иде. Монда бик күп мәсьәләләр хәл ителә иде. Монда кызлар бер-берсеннән хезмәткә өйрәнәләр, шәл үрнәкләре чигү, бәйләү, тегү һәм башкалар. Монда егет сайлыйлар, танышалар, аңлашалар, җыр, көй өйрәнәләр, уен уйныйлар. Сөю мәхәббәт җырларының бик күп тексты аулак өйләрдә туган. Ә бузыклык ягына килсәк, бузыклыкны эшлим дигән кешегә кайда нәрсә кмачаулый аласың? Шәл бәйләүче кызлар, Масра киленнәре белән утырган бер аулак өйне хәтерлим. Нигә анысы гына хәтердән калган? Монда гадәттән тыш бер хәл булганмы? Анда авылның иң һавалы кызы Зәкәрҗан сеңелсе Зөлхәбирә киявен алып килгән иде. Зөлхәбирә, Тицианнар, Рафаэлләр, Боровиковский яки Серовлар безнең авылга килеп чыксалар, һич шиксез Зөлхәбирәнең портретын ясар өчен бездә турып калырлар иде. Зөлхәбирәнең фарсы миниатюраларындагы кебек сызылып киткән кашлары, аксыл алсу бит иякләре, узышлы гына ялгыш пәке очы тиеп киткәннән генә ясалган сымак уймак авызы һәм юка иреннәре. Аның үҗәтләнеп үскән куе кара чәчләре һәм авыр ике толымы. Крестьянның 30-40 авыр еллардагы ризыгын ашап үскән булуына карамастан сакланган зифа буе. Һәм әнә шуларның барысы өстенә табигать, нәсел тарафыннан бирелгән һавалылык. Була шундый матур кызлар авылларда, була. Әмма егетләр игътибарыннан башы әйләнеп, титарайлыкка чыкканнары, кияүгә барганчы ук әллә ниткән хаталар эшләп бетереп дан чыгарганнары да була. Була. Ләкин Зөлхәбирә алай эшләмәде. Аның матурлыгын, зифалыгын, яшьлеген аңа нәсел һәм табигать тарафыннан бирелгән һавалылыгы саклады. Теләсә кем аның янына килеп сүз ката алмады. Сезнең белән авыз чайкап ятырга монда, дип Зөлхәбирә сагызын гына бер шартлатып ала иде. Сез сабакларга теләрем итеп торырга монда. Ярыйсы гына әйбәт кенә егетләр башка кызларга яраган подходны Зөлхәбирәгә карата кулланып әнә шулай сабакага әйләнгәләп калдылар. Зөлхәбирә бәхетле, үзенең чибәрлеге, зифа буе һәм бер кемгә дә иелмәс башы, горур характеры белән бәхетле иде. Авылның байтак әйбәт егетләре аның яныннан утлы күмергә кунып тәпиен яндырган бал корты кебек очып киткәләделәр. Инде көннәрнең берсендә Зөлхәбирә күрше Масра егетенә кияүгә чыккан дигән хәбәр таралды. Ничек булган? Зөлхәбирә авылдан гел урман эшенә йөрде. Авыр эш, гел кеше өсте, гел авыр хезмәт. Күрше авылда торып урман чыгарганда бер егет моңа ачкыч тапкан. Ачкыч нәкъ Зөлхәбирәчә икән. Нәрсәдер сүз чыккач теге егет: фәлән итим, сезнең авыл кызлары белән авыз чайкап ятарга, дип сүгенеп ташлаган. Урман караклары бит соң сез. Шунда туып, шунда катасыз инде сез, дип атына бер шөңгергән дә выжылдап Зөлхәбирә яныннан узып та киткән. Ә урман заданиесен үтәп, расчетлар алып авылларга таралышкан кичне теге егет нәкъ шулай выжылдатып узганда, карга кирип юл сабып торган Зөлхәбирәне чанасына төртеп екканда авылларына алып киткән. Бер кич кунгач,
Булган хәлне де юре, де факто беркетер өчен Зөлхәбирәнең әти-әнисенә килеп хәбәр биргән. Алар бәхетле икән, имеш. Менә теге аулак өй бит әле. Имеш Зөлхәбирә кияве белән беренче тапкыр кунак булып килгән. Аулак өй күршедә генә. Аулак өйгә җыелган кызларның тын ала алмаудан күкрәкләре селкенә, тавышлары ватыла. Кияү? Нинди була ул? Бу бит 47нче еллар. Кияүгә чыгу бәхетенә ирешкән кеше нинди була? Ул кияүнең тагын да шундый яхшы күңелле дус ишләре юкмы? Калмады микән? Аулак өй сулый алмаудан селкенә, түшәмнәр бер күтәрелә, бер төшә иде. Бары тик киленнәр генә күпмедер дәрәҗәдә тыныч. Зөлхи кияү күрсәтергә керә. Вәссәлам. Дөньяда данный моментта шунан да әһәмиятлерәк бер эш тә юк иде. Точно. Әле бер кем 3 көннән соң акча реформасы буласын, ИБ карточкасы бетәсен, кибеткә ситсы, пул сукна, галуш кайтасын, конфет шикәрнең иркен сатылачагын белми иде. Зөлхи кияүеннән дә зуррак, әһәмиятлерәк шәхес вакыйга булуны берәү дә башына китерми иде. Шәлләр бәйләнә алмады, телләр бәйләнде. Инде лампа филтәләрен кайчы белән тигезләп кистеләр, инде эссе лампа куыкларын өрә-өрә кабат чистарттылар, тәрәзә пәрдәләрен чыжда-буш китереп тегеләй тартып карадылар, булай тарттылар. Инде идәнне 2 кат кына себереп сөртеп алдылар. Зөлхи кияү күрсәтергә керә. Вәссәлам. Хайле Селасси дигән император ул дәрәҗәгә андый игътибарга лаек була алды микән? Риза Пәхләвиләр, Франколар, Мөхәммәд Даудларны андый әзерлек белән каршы алдылар микән берәр җирдә? Аулак өй шулай тигезсез сулады. Кызлар хәтта дулкынланудан бер-берсенә бераз гына авыр сүзләрдә әйтеп алдылар. Безнең авылда киң кулланыш тапкан авыр сүз гауна. Бу сүз әлеге моментта еш телгә алынды. Хәер, аның тәрҗемәсен берәү дә белми иде. Ниһаять, кызлар артына тимгел чыккан, пыяла белән такта арасында байтак таракан күкәе җыелган зур көзгө янына килделәр. Кашлар, чәчләр, битләр тагын бер кат рәтләнде, чыждабыш чәчләр таралды. Зөлхи кияү күрсәтергә керә. Менә бер вакыт чылан баскычы шартлады. Шатлаган суыкта аны дөбердәтеп юып кергәннәр иде. Менә бер вакыт йортта булган бөтен кыз гүрс сәкегә утырды һәм бәйләү эшенә тотынды. Безгә нәрсә? Без әле булай гына җыелдык. Без әле сезнең керәсен түгел, кунакка килгәнегезне дә белмәдек. Нәрсә безгә? Кемдер сагызын шартлатып алды, бер сәгатьтә тыныч кына җырламакчы булды. Моңай макыш атарлар, безгә моңай сак та ярый, чит илгә озаталар. Әмма тавышы шартнады, ватылды. Ул арада дыңк итеп өй ишеге ачылды. Һәм тыштан һаваның түшәк салкын зәңгәр болыты бәреп кирип, сәке астына, таракан күкәйле күзгә артына юнәлде, унлы лампаның якты нурын бутап, тоныкландырып алды. Зөлхи. Билле драп пальтодан, урман эшендә йөреп аның акчасы була иде, һәм район үзәгендә абыйсы эшләүнең дә тәэсире булмый калмагандыр. Пальто якасы җыйнак кына мех, кәҗә мамык шәл бөркәнгән. Битләр вазелиннан бераз ялтырый, кашлар элеккечә кыйгач, йөз нурлы. Ләкин күзләрдәге элеккеге наз бераз гына кимегән. Күзләр тоныкланып киткән. Карашларда ниндидер серлелек, яшерен сагыш бар. Күз төпләре дә бераз батып калган. Кияү, сукно пальто, кып-кызыл таза бит, кышкы җил ашаган борын, ияк, күзләре мут ялтырый. Сукно тышлы кара мех бүрек, киез итекне сыдырып ката ясап бетергән дә шалбар балакларын лыпырдатып рәхәтләнгән. Сукно пальто чишелгән һәм сарык йоныннан бәйләнгән ак шарф арасыннан таза кызыл күкрәк уйымы күренеп тора. Йөз бәхетле. Исәнмесез? Исәнмесез? Ни хәлләрегез бар? Ничек яшисез? Әйбәт килеп җиттегезме? Сау-сәламәт кенә торасызмы? Әнә шундый сүзләрнең игешеге булмады. Сәке кырыенда шуышулар, каушаулар, кияү утырасы урынга бер киезне куйгач, хуҗа кызның выжылдатып аны тартып алып, шуар крамалы икенче киезне куюлары, аны да ошатмыйча шундук 2 киезне бер итеп калынайтып куюлары кебек ыгызыгы булды. Утырыштылар. Теләсән инде белемле культуралы кешеләр компаниясендә дә булып ала торган авыр бер мизгел. Әллә ниләр сөйләшәсе бар, сүзләр тамак төбенә тыгылган, тынлык. Монда да шулай булды. Аңышмыйча гына бармак бикләрендә шәл энәсе уйнаттылар, шартлатып сагыз чәйнәделәр.
Әмма һәрбер баш миендә бер генә сорау бар иде. Кияү, ул кем? Ул нинди? Безнең авылның сугыштан соңгы беренче кияүе ул кем? Кияү пальтосын чишеп җибәрде, бүреген салып тез башына киертте. Як-якка карады. Тирә-якта яшь тол хатыннар, яшь кызлар иде. Тәк, кияү булып йөрү рәхәт, дәрәҗәле. Аннан барысы да акыллы сүз көттеләр. Ул арада Зөлхәбирә белән пышын-шашын сүз китте. Ни хәлләрсең, малай җаным? Ияләнеп буламы? Кайын эшләрең кемнәр? Һәм башкалар. Зөлхәбирә горур утырды. Әллә ни күп сөйләшмәде, ул күз кыры белән генә кияүне күзәтте. Ара-тирә үзенең шәл астыннан ургылып чыккан матур чәчләрен рәтләде. Ә кияү авыл өе эссе иде. Бабай кеше күрәсен кияүне яхшы гына сыйлап ташлаган, ә өссе өй ул сыйны кияүнең тиешле урынына баш миенә дип әйтүем. Менгереп җиткереп, өссе өйдә сыйыкланган канга таратып та өлгергән. Кияү шоп бер кызның ботына үзенең зур кулын һәм кыю елмаеп, "Ни хәлләрсең, апасы?" Кызлар уңайсызланып алдылар, җиңелчә көлештеләр. Бу программада каралмаган иде. Моңа беркем әзер түгел иде. Ул арада кияү икенче кырыйда утырган таза яшь кызның ботына дәү кулын шоп! "Эшләр барамысың, апасы?" Уңайсызланып көлү, шуышып утыру һәм авыр сулау йортны тутырды. Аулагы эштән хәрәкәткә килде. Зөлхәбирә дә күзләрен кыса төшеп кияү ягына караш ташлады, ә кияү инде кыза киткән иде. Шул арада кияү дәү таза кулы белән бер кызның шәл энәсен тартып чыгарды да, эффектына алдан ук сокланып, авыз тутырып елмайды. Теге кыз әдип тә, җәдип тә әйтергә өлгермәде, аның күршесендә шәл чите тәмамлап утырган чибәр солдатка чырыйлап кычкырып җибәрде. Кияү, авызын йырган килеш, шәл энәсен аның утырган урынына төртеп алган икән. Кычкыру өйдә ыгызыгы тудырды, ә кияү һаман шат, бәхетле иде. Ыгызыгы Зөлхәбирәнең сикереп торуы белән тәмамланды. Зөлхәбирә шәлен рәтләде, пальтосын төймәләде дә, кияү янына килеп, киерелеп аның яңагына бирде. Тез башыннан бүреген алып киертте дә, сагызын бер шартлатып авызыннан ут шәчте. "Хей, гауна криш! Сине кешегә санап дус кызларым янына алып килгән мин юләр! Синең белән авыз чайкап торырга монда собака! Хей, әҗәт кана, кем дип белерсең? Безнең авылда синең ишеләр белән бәсертмиләр, белдеңме шуны? Әйдә кайтыйк әле мин синең белән кайткач сөйләшәм, кайткач. Әле мин сине. Ярый, кызлар, гаеп итеп калмагыз. Сугыш булмаса, юнли егетләр тегендә ятып калмаса, мондый гауналарга эләгә торган кыз идемме мин? Әйдә әле. Кияү бер сүз дәшмичә аның артыннан атлады. Безнең авылның сугыштан соңгы беренче кияүе шәл бәйләү кичәсендә әнә шундый номер күрсәтте. Алмаслар белән кисәләр. Шәйхи зур күзле, ябык гәүдәле, озынча буйлы бер ир иде. Авылда тәрәзә рамнары ясау, пыяла кую буенча бердән бер оста иде. Аз сүзле, әдәпле. Шәйхи ишкән, шәйхи сүгенгән, гаиләдә тавыш чыгарган дигәннең авылда беркемнең дә ишеткәне булмагандыр. Аның кесәсендә кулъяулыкка төргән алмазы була иде. Шәйхи аны алмаз дип йөртә иде. Ул алмаз без малайлар өчен сихри бер корал иде. Әле дә күз алдында. Алмаз дигәне сап сары сөякне ялпаклатып шомарткан бер әйбер иде. Шуның белән пыялага бер сыза, пыяла тавыш та бирмичә икегә аерыла иде. Без малайлар гаҗиз, ничек инде сары сөяк пыяла кисә? Аның башында тары бөртеге кадәр генә алмаз ташы бар.
deb аңлата ул безгә сары сөякне кесәсенә яшереп. Сабы фил сөяге. Мәкәрҗәдән алып кайткан иде әти. Без табигый инде борын тарта-тарта шул тирәдә эштеренәбез. Мугҗизалы тары бөртеген күрәсебез килә. Тик Шәйхи абзый бу мәсьәләдә каты. Алмасны кояшка күрсәтергә ярамый, ди ул. Күрсәттең, бетте диген. Сразу үтмәсләнә. Аннары мин нишлим, Менә ди ул, гомер буе моны миннән башка бер кем дә тотып карамады. Сорап торучылар күп булды. Мин әйтә килдем, хатынымны биреп торам, моны юк дидем. Без әлбәттә җөмләнең беренчелешен аңламый идек, аның инде олыгайган хатынын кемгә биреп торып була икән дип уйлап алгалы идек уйлавын. Матур да түгел бит. Ул вакытта без матур, әйбәт төшенчәсен 10-11 яшьлек кызчыкларга карата гына куллана белә идек. Шәйхи куйган тәрәзә рамнары, ул кискән пыялалар авылда әле дә исән. Ул тәрәзә куйган мәктәп, клуб исән әле. Клуб дигәннән 1941 елның җәй башында авылда клуб төзергә керештеләр. Тиз эшләделәр. 50ләп балтастасы бар иде. Алар арасында үзенең бер кемгә дә тоттырмый саклаган җыйнак үткен балтасы, кулъяулыгына төргән кадерле алмазы белән Шәйхи дә бар иде. Менә бер көнне авыл советы урнашкан Сикертән авылыннан чапкын килде. Сугыш. Ирләр балталарын бүрәнәгә кададылар да, дәшми-тынмый тәмәке төрделәр. Һәр кемнең ишеннән ут чыккан сыман булды. Клуб бурасы өстендә эшләгәндә аларга Сикертән юлы күренеп тора иде. Һәм һәр көнне алар төштән соң ара-тирә бүрәнә өстенә утырып, Сикертән юлын күзәтәләр иде. Аннан һәр көнне сәгать 2ләрдә канатлы ак алъяпкычын җилфердәтеп, хат ташучы Габидә атлый. Габидә клуб янына килеп җиткәнче эш туктап тора. Балталар борыннары белән сагызлы ак бүрәнәләргә кунып калалар. Ирләр янына бер уч повестка тоткан яшь килен якынлаша. Тагын кайсыларыбыз дип авыр сорыйлар һәм кыш теледәй озынча тар ак кәгазьне тотып, балталарын җилкәгә салып өйгә таба атлыйлар. Бер атна эчендә Габидә клуб янын кешеләрдән тәмам чист тартты. Иң соңгы повестка Шәйхигә килде. Ул тәрәзә брусларын көйләп йөри иде. Янында йомышка җыючы карчык-кырчык һәм без малайлар идек. Габидә килеп туктагач, Шәйхи сүзеп аңа карады һәм барысын да аңлады. Җиңел үткен балтасын жонглерларча бүрәнә өстенә очыртты. Балта су эчәргә туктаган яшь каз кебек бурыны белән дык итеп сагызлы бүрәнәгә матур кадалды. Шәйхи түбән төшеп, кайызланган агачка утырды һәм тәмәке төрде. Аннан авыр сулап, теге кош телен алды һәм күкрәк кесәсендәге алмаз янына икегә бөкләп тыкты. Каядыр еракка күз ташлады. Күрәсең, иртәгә ятим каласы балаларын уйлагандыр. Аның балалары кыздан малайдан нәкъ 6 баш иде. Безнең авыл хатыннары гомумән баланы мул табарга яраталар. Клуб тәрәзәләрен 1943 елда гына Шәйхи авыр яраланып фронттан кайткач кына куйдылар. Шәйхинең ашказанына пуля кирип чыккан. Ул авыр операция кичергән һәм бик нык саргайган иде. 41 елда бүленеп калган эшен ул зур газап белән тәмамлады. Ул ялгыз иде. Аның белән бергә бу клубны салган осталарның кайсы сугыш кырында ятып калган, кайсы әле дә сугыш кырыннан сәлам хатлары җибәрә иде. Шәйхинең ашказаны бары тик сөттә пешкән бәрәңге буламыгын кабул итәрлек кенә калган иде. Хатыны аңа гел шуны пешерде. Кем белә, бәлки ул ашказанына Шри-Ланкада үскән ананас, Кампучиядә өлгергән банан яки Урта диңгездән тотылган мидия дә килешәсе булгандыр, әмма без авылда, сугыш чоры авылында, андый нәрсәләрнең барын әле берәү дә белми. Аларны табуы да кыен иде әле. Шуңа күрә ул гел сөттә пешерелгән бәрәңге буламыгы ашады. Шәйхинең колак төбенә карандаш кыстырып, клуб эчендә өстәлдә пыяла кискәне хәтердә калган. Ул авыру йөзенә чиксез сагыш чыгарып, киселәсе эздән бармак бите белән сызып пыяланың тузанын алды да акрын гына җырлады. Алмаслар белән кисәләр тәрәзә пыяласын. Сабыр итеп карыйк, дуслар. Сабыр диләр дәвасын. Шәйхинең алмазы хәзер кайда икән? Алмаз череми бит. Кай туфракларда гына вайран булып, сабыр итеп ята икән ул мугҗизалы таш.
Төнбоеклар үскән болында. Төнбоекларга карагач, йөрәгем дулкынлана. Илдар Юзеев. Безнең авылның элеккеге тормышы Павал тегермәне дигән хикмәтле бер урынга бәйле иде. Арасында сап-сары зонтик булып какы күренгән уҗым басуыннан барасың да, кинәт кенә тау битенә килеп чыгасың. Аста болын, сузылып ялтырап бормалы кисмәс ята. Борынга баллы куәт исе бәрә. Дымлы тугайда шөлдерле сары чәчәкләр, суга якынрак урыннарда давыл чәчәге, су эчендә төнбоеклар. Болын юлына килеп кергәч, синең Уфалла арбасы да, аңа салган 2 пот арышың да бу дөньяның бик кичкенә, бик әһәмиятсез бер кисәкчәләре булып кала. Кояш нурына коенган сары чәчкәле болынның, тын серле елганың үз дөньясы, үз сире бар. Тегермәнгә якынлашасың. Төнбоеклар өстенә шап-шоп итеп бакалар сикерә. Сулыш каба. Дөньяда бал, су, балык исе. Ләпрәдәп утырган 2 катлы тегермән йортына киләсең. Арбаңны агач күпердән диңгердәтеп тартып өскә алып менәсең. Үлчисең, көрәк оны бирәсең. Капчыгыңны шишеп мөшкә авызына шудырып куясың да, аска төшәсең. Аста җылы он исе. Моны безнең як кешесенә башка тагын кем генә аңлый ала икән? Америка ковбоемы? Италиядә йөзем үстерүчеме? Һиндстанда дөге җыючымы? Тегермән стеналарына ак пудра кунган. Моны безнең авылда Праг оны дип йөртәләр. Агай-ины тын гына капчык тутыра. Ара-тирә таш астындагы улактан аккан җылы онны учына салып уып карый. Эре тартмыймы? Тегермән йорты легер-легер килеп селкенә, тирбәлә, шул арада синең йокыңда килә башлый. Менә агай-ины кинәт кенә ишеккә таба борыла. Ишектә ак чәчле, ак мыеклы, кып-кызыл битле карсак бер абзый күренә. Авызында сүнгән трубка. Елмаеп кына улак янына килә. Аккан онны учына ала, уып карый да, мөшкәдән коелу тизлеген үзгәртә. Ак тузанлы сүз бау, шомарып сөяккә әйләнгән боргычлар. Бу Павал абзый, яңа шүриле урысы. Туган авыл өстәрәк, 8 чакрымнар ераклыкта. Русча бер сүз әйтми, Q белән G авазларын гына русчалаштырып матур итеп саф татарча сөйләшә. Әрекмән ат кузгалыгы арасына чумган абзар артында сыйыры арканлап куелган. Безнең тирәдә урыс сыйыры дигән төшенчә бар иде. Урыс сыйыры димәк, күп сөтле, куе сөтле уңган мал дигән сүз. Павал сыйыры дигәндә тагын бура тикле дип тә өстиләр иде. Дуңгызны яратып бетермәгән авыл халкы Павалның дуңгызына әйбер әйтми иде. Шунда тегермән белән абзар арасында мыркылдап, 3 тиен акча зурлыгындагы түгәрәк танауларын җиргә төртеп йөргән ак керфекле йомры дуңгыз балаларына да Павалныкы булган өчен генә бөтен кеше яратып карый иде. Авыллардан шактый ерак утырган бу хуторга җәй көне иң матур вакытларда гына Павал картның читтә-миттәге балалары кайта иде. Без аңлый алмый гаҗиз, шушы матурлыкны ташлап, ничегенде кайдадыр таш күмер, шпал исе килеп торган арча яки шәмердән дәшләп йөрергә кирәк. Әмма Павал зинасы кайткан икән дигән хәбәр якын тирәдәге 4 авыл өчен матур бер яңалык була иде. Чәчен ясаткан, ак кофта, озын кара юбка кигән. Озын буйлы Достоин, безнең авылда озын мәхәббәт кешене әле дә Достоин дип атыйлар. Бу инде Достоин дигән сүздән алынгандыр. Зинаның тегермән артындагы тугайлыкта чәчәк җыеп йөргәнен карап торганда, агай-ины мөшкәдән аккан ашлыкның нинди ирелектә тартылуын онытып тора иде. Кай вакытта кыз янында костюм, штиблетлар кигән егетләр була иде. Алары имеш аның абыйсы һәм булачак кияүе икән. Алар кай вакытта мылтык алып, болын буйлап еракка китәләр һәм җәйге тын кичләрдә томан баскан уйсулыклар артында гөрселдәгән дәһшәтле ату тавышларын ишетелеп куя. Павал абзый сүнгән трубкасын тигешләп, буа өстендәге басмада шул якка карап тора. Аттылар. Кыр үрдәгедерме инде, әллә йорт үрдәгеме? Карарбыз,
дип елмая карт. Павалның сеңлесе исеме шаят Катерина булгандыр. Безнең авылда Хатирә исеме белән йөри иде һәм хатын-кызлар мәҗлес җыйганда аны бер дә чакырмыйча калдырмыйлар иде. Павал Хатирәсе килгәнме? Килгән, килмәгән кая? Яулыгын татарча бәйләгән. И Ходаем, безнең белән бергә кулларын күтәреп дуалар кылып җибәрде. Ихтимал, Павал абзый булгангадыр, Кесмәс суына балык тотарга шүриле урыслары төшә иде. Бер вакыйганы хәтерлим. Миңа нибары 4-5 яшь булгандыр. Тегермән чираты көтеп ятканда, әти мине капчык өстендәге тәмле йокыдан уятып, буа янына алып чыкты. Агыштан гына калган ярым ялангач озын урыслар җәтмә белән буаны сөзәләр. Һәм җәтмәгә эләккән кыслаларны ялангач кул белән шау-шу килеп җыялар һәм чиләккә тутыралар иде. Суда аягыңны кыслар кисмәсен дигәнне 1000 кат ишетеп үскәнгә, бу хәл гомерлеккә онытылмас бер истәлек булып калды. Тагын хәтерлим, кышның шартлаган суык көннәрендә һәр кышны әни шишмәдән чиләкләренә буз асылындырып су алып кайткач бер хәбәр әйтә иде. Бүген шүриле урысларының хач мана торган көне. Ана сөйли иде, ат җигеп чанага төялеп Павал тегермәненә шүриле урыслары төшә икән. Шүриленең үзендә инешкенә, анда су чумарлык урын юк. Павал абзый бәке тишеген киңәйтеп куя икән. Шуннан арадан берсе бөтенләй шишенеп бәкегә чума икән. Иптәшләре аңа карап торалар, һәм ул чыгышка аңа сөлге бирәләр, толыпка төрәләр дә Павал абзыйның суган пирога исе килеп торган җылы өенә алып керәләр. Ничек суык тиеп үлми ул? Ел сайын әнидән мин шуны сорыйм. Әни бу сорауга ияләнгән. Аңа Павал өендә зәмзәм суы бирәләр ди ул. Шүриле урыслары хач манган көн кышның иң суык вакыты. Йорт бүрәнәләре шартлаган, чишмәләр бузга каткан, иртә туган сарык бәрәннәре абзарда ишегән вакытлар була иде. Һәм моны бөтен авыл дерт итеп сөйли иде. Бүген шүриле урыслары хач маналар. Монда ниндидер серлелек, без аңламаган шигърият бар сыман иде. Шүриле белән безнең авыл халкы бер-берсенең диннәренә тимиләр, ихтирам саклыйлар иде. Язгы сулар ярларны җимереп, тегермән буасын ашап бетергәч, май ахырларында 4 авылның халкы Павал тегермәнен буарга җыела иде. Көрәк, сәнәк, ат, носилка, бездә лачинка, тачка, балта, ирләр, яшь хатыннар, егетләр, кызлар. Төш вакытында кызлар тегермән артындагы дугайга чыгалар да, карт кайын төбенә ширәмгә тәгәрәшеп яталар. Таза гәүдә, кояшта ашалган бит куллар. Каршыларына тезелешеп егетләр ята. Җиңелчә генә уен көлке, артык үткен булмаган юмордан да рәхәтләнеп көлү. Әмма монда зур әхлакый бер эш эшләнә. Бу авылның фәлән егете, фәлән кызы эшкә ничек? Кулыннан эш киләме? Сөйләшүе, үз-үзен тотуы ничек? Моның белән тормыш кырып булырмы? Бу кайын төбендә юк барны сөйләшеп ятканда әнә шундый бөек әхлакый мәсьәләләр хәл ителә. Сүзсез генә шул турыда зур дискуссия бара иде. Әмма юкка гына булган икән, бичаралар. Аларның күбесе йоныйык, яңа чабата, канатлы алъяпкыч, балитәкле озын күлмәк кигән иде. Аларга хәзерге затлы колготки кофталар, йон күлмәкләр кигертсәң, аякларына хәзерге туфлиләрне кигертсәң, матурлык, гүзәллек буенча алар дөньяда беренче урынга чыгарлар иде. Әмма булмады. Барысында 41-нче ел хәл итте. Ул кызлар каршында тегене моны сөйләшеп яткан егетләрнең 3-4 елдан заты да калмады. Алар әнә шул кызлар өчен, әнә шул карт кайын үсеп утырган тугай, мыекларына пырак оны кунган Павал абзый, аның көяз гүзәл зинасы, гомумән Павал тегермәне янындагы сары чәчәкле дымлы болын өчен көрәшеп, ерак туфракларда башларын салдылар. Күпмедер еллар узгач, мин Павал картның бөтен хуҗалыгына, бала чагасына, тегермән буасына һәм чәчәкләре бүртенеп утырган болынга гашыйк малай, хәрби хезмәттән ялга кайткач шул болынга төштем. Русчаны белүемә горурланып, "Здравствуйте, дорогой Павел Васильевич", дидем мин, уң кулымны бескозырканың кырыена тидереп. Аппак чәчле, аппак мыеклы Павал абзый әкрен генә атлап каршыма килде. Кулы белән күз өстен каплап бераз карап торды да, елмайган сыман чырай белән татарча сөйләп китте. Син әле теге Сөнгат улымыни? Службаданмы? Диде. Минем улым да, Вася, Черноморскида ведь. Кайтып китте. Тагын 3 ел. Ул вакытта без флотта 5 ел хезмәт итә идек. Павал абзый трубкасын чыгармады.
Тегермәндә эш бетеп килә хәзер, диде ул урысчага күчеп тормастан. Хәзер электричество. Әле былай гына тотабыз бу аны. Күселәр үрчеде. Стенадагы пырак унын ялыйлар. Аның карашында мин авыр сугыш, үткәнне сагыну һәм башка авыр хисләр тоеп алдым. Син теге Сөнгат малаемыни әле. Хәтерлим, бывший солдат иде. Минем белән гел солдат тормышы турында сөйләшә иде. Без ведь бер елларда служить иткән кешеләр. Мин Уланский полкта, ул маршевый ротада. Ә син, значит, минем Вася кебек флотта. Безнең заманда әйтәләр иде: лодырь в артиллерии, щеголь в кавалерии, пьяница во флоте, дурак в пехоте. Павел абзыйның мин сизеп алдым җаны тыныч түгел иде. Менә эшсез калдык, диде ул. Бу аны быелга будылар, былай гына. Минем кирәк бетте. Инде Шүриле зиратына карап алабыз. Карчык белән бергә утырабыз да елыйбыз. Безне инде Шүриле зиратына көмәрләр. Ул авыр йөткереп алды. Үлгәнне белсәләр, конечно. Хәзер ведь кеше килми монда. Безнең эш бетте. Сезнең татарда ничек диләр әле? Азраилны гына көтәсе калды. Миңа авыр, бик авыр иде. Абзар җимерелгән, аның ярында сыер күренми, еракта Масра тауы буендагы кое бурасы да күренми. Аяк арасында 3 тиенлек акча зурлыгындагы танауларын җиргә тыгып, ак кирфекле дуңгыз балалары да йөрми иде. Без авыр аерылыштык. Павел абзый минем исемемне дә сорамады. Кайчан кайтасымны да, әниемне исәнме түгелме дип тә сорамады. Икебез дә белеп тордык. Бу соңгы күрешү, соңгы сөйләшү иде. Мин узган елда ул болынга велосипедка утырып төштем. Болын беткән, тегермән йорты сүтелгән, аның урынын әрекмән баскан. Буа буылган, сары чәчәкле болын кипкән, ул болынны сөреп, анда нәрсәдер утыртканнар. Элек тулы суына киерелеп, искән җилгә чупылдап утырган яр буйларында тузан өермәсе йөри. Кесмәс елгасы үзгәләнеп кипкән, механизаторлар яр буенда культуралы көтүлек өчен су алырга дип трубаларын кая каптырырга белмичә йөриләр. Әрекмәнлек артында теге елларның җансыз шаһиты булып карт каен гына тора. Каен төбендә техника ремонтлаганнар, анда мазут, керосин түгелгән һәм үлән беткән. Тимер томыр, резина кисәкләре майлы җиргә кереп баткан. Авыр уйларга чумдым. Шул чак минем кырылган кәефне җиңеләйтер өчендер инде мәзәк бер җыр хәтеремә килде. Хәер, һич тә очраклы түгел. Мин шул вакытта үзебезнең як җитәкчелеге турында уйладым. Башта табигать биргән суны бетереп, аннары трубаны кая каптырырга белмичә йөрүне ничек аңлатырга? Җаваплы иптәшләргә чын йөрәктән үпкәләдем һәм шуңа бәйле рәвештә теге җыр хәтеремә килде. Безнең күршедә башына килгән фикерне шундук җырга салырга сәләтле Вәлигулла абзый яши иде. Сугыш вакытында аны хезмәт армиясенә алдылар. Баҗасы Хәйрулла безнең үстәге урманда урманчы иде. Сугыш вакыты биргән мөмкинлекләрдән иркен файдаланып, ул авыл кешеләренең уфаллы арбаларын, бауларны, балтасын алып кала иде. Кыза китеп бер көнне баҗасы Вәлигулла абзыйның кызы Зөлфияне дә каһәрләгән. Арбасын кардонга чыгарып бикләп куйган да бер атнасыз бирмәгән. Сугыш беткән айда Вәлигулла абзый бөтенләйгә азат ителеп өенә кайтты. Гадәт буенча кунак җыйды, өстәл янына утыруга тәрәзәләрен ачтырды да гыжлавык тальянын алып җырлап җибәрде. Мәҗлеснең түрендә хатыны белән Хәйрулла иде. Теге җыр хәтердә калган. Безнең Павал тегермәне бик вактырта ярманы. Баҗай сиңа үпкән бик зур, ник ап калдың арбаны. Авыл халкына бу җыр шул көн үк таралды һәм канатлы фразага әйләнде. Шул көннән башлап бер кыз артыннан йөргән ике егетнең баҗайларның сөйләшеп торганын күрсәләр, болай дип кенә әйтә торган булдылар. Павал тегермәнендә ярма тарттыралар. Павал абзыйның исеме менә шулай фольклорга кирип калды. Халык мәхәббәтен казанып кирип калды. Элек төнбоеклар үскән елга буена килгәч, мин гел Павал абзый һәм аның су тулы тегермән буасы турында сагынып искә алам.
Аршин. Кешеләрнең кадерле җырлары үч төрле. Бу җырларга халыкның бүтән кайгысы һәм шатлыгы тупланган. Шуларның берсе бик якты. Ул җырны бишек янында ана җырлый. Җырның икенчесе дә аныкы. Табутта яткан улының буз кебек салкын яңакларын сыйпап җырлый ул аны. Өченче төрлесе. Калган барлык җырлар өченчесенә керә. Рәсүл Гамзатов. Гатият әсмасы дигән карчыкның бердән-бер улы Миңлебай сугышта ятып калды. Миңлебай яхшы кеше идеме, яманмы, моны хәзер инде әйтү кыен. Һәр хәлдә ак киндер алъяпкыч чабып, киндер бияләй киеп, ат арба белән йөргәне хәтердә. Колхозчылардан бер колхозчы инде. Гатият Миңлебайы фәлән эш эшләгән дигән хәбәр ни бик яхшы, ни бик начар мәгънәдә ишетелмәде. Әмма Миңлебайның карт әнисе, хатыны һәм 2-3 малае бар иде. Һәм ниһаять ул киндер алъяпкычын, бияләйләрен салып, 41 елның җәендә фронтка китте. Һәм шунда үлеп тә калды. Юньле кеше булгандыр ул. Шулайдыр. Чөнки аның үлгән хәбәре килгән көннәрдә алар нигезендә тагын бер фаҗига булды. Авыр хәсрәткә түзә алмыйча, аның әнисенең җыерчыклы битле тәбәнәк юантык гәүдәле Әсма карчыкның акылы ялгышты. Акылы сидерәгән кешеләр авылда элек тә булгалаган. Мәсәлән, авылның карт мулласының улы революциягә кадәр шундый җиңел шәрәк булган. Ул күрәсең, ерак мәдрәсәдә бик узак еллар ятып, шулай ми туздырып кайткандыр. Бичара өйләнмәгән. Һәр Ходай бирмеш көнне үзенең табигый хаҗәтен үтәр өчен авылдан 2 чакрым ераклыктагы бер кичкенә күлгә барып кайткан һәм тәһарәт өчен суны шуннан гына ташыган. Ул кеше су алган кичкенә күлне, хәзер инде аның төбендә 5-10 чиләк су калган, халык әле дә булса Шәкерт күле дип йөртә. Шәкерт абзыйның иләс-миләслеге халык күңелендә матур бер истәлек сыман гына яши иде. Ләкин сугышның һәм авылдагы ачлыкның иң авыр бер вакытында 1943 елның җәендә Әсма карчыкның акылы ялгышу халыкны сискәндереп куйды. Әсма карчыкның кешегә бер зыяны тимәде. Ялгышу аның баш миендәге бер генә күзәнәккә кагылган булса кирәк. Йорт, килен, оныклар, хуҗалык өчен үзендә булган бөтен җаваплылыкны карчык кинәт кенә онытты да авылга чыкты. Урам буйлап сөйләшеп йөрде. Теләсә ни вакытта теләсә кемгә килеп керде һәм шунысы гаҗәп. Кергән бер җирендә үзенең авырып киткәнен, башы эштән чыкканын сөйләп йөрде. Минем Миңлебаем үлгән бит. Ишеттегезме әле? Дип ул әллә кайгырып, әллә шатлыклы хәбәр икәнен аерып булмаслык битараф тавыш белән сүз башлый иде. Менә минем башымны шул харап итте. Аларның йортлары каршында урам ямь-яшел чирәм иде. Һәм урамның урта бер җирендә диярлек карт муртайган каен, чуптарларын асылындырып ничектер бөтен урамга моң сагыш таратып утыра иде. Сугышка кадәр авыл урамыннан трактор йөрми. Ул вакытта тракторга вак-төяк ремонтны кырда, җир өстендә ясыйлар иде. Автомашина җәенә 1-2 генә уза, һәм ул узганда бөтен авыл малае дөньяларын онытып, машина артыннан йөгереп, ничәдер минутка Гатият Әсмасының 43 елгы халәтенә киреп ала иде. Карт каен иркенләп җәелде дә җәелде. Язын Гатият Миңлебайының кичкенә малае ул каенның төбрәк урынына балта чабып эзнәк ясый. Һәм без җыелып, җиргә ятып, чираттан каен суы эчә идек. Җәй уртасында исә теге эзнәк кызгылт алсу төстәге куе сироп белән каплана һәм аңа чебен шөпшә куна иде. Каен зур, каен мәһабәт, эссе көндә аның төбендә талгын, рәхәт күләгә. Моны трамвай аудара аламы? Дип сорый Әсма карчыкның оныгы, бездән яшьрәк Мулла Нур. Безгә нәрсә? Бәхәс кыза. Моны трамвай аудара алмый, диберебез. Пароход? Пароход ул аударыр. Безгә нәрсә?
Безнең Гатият Миңлебай җиккән кола аттан башка берни дә, пароход та, трамвай да күргән юк. Ә белмәгән, күрмәгән әйберләр турында бәхәсләшү күңелле эш. Һәм ул табигый дә. Белгән, күргән әйбер турында бәхәсләшмиләр бит. Сугыш җәендәге бер давылда карт каен сынып ауды. Аны утынга турадылар. Аның төбе әле 2-3 ел урамга тракторлар кергәнче калкып утырды. Карт каенны аударырга трамвай да, пароход та кирәк булмады. Ул каен ауган җәйдә Гатият Миңлебайның үлгән хәбәре килде. Ул җәйдә Әсма карчыкның акылы ялгышты. Сугыш беткән елда авылга Оргнабор дигән оешмадан әледән-әле вәкилләр килгәли башлады. Көньяк Сахалин, Амур буе өлкәләрендәге колхоз-совхозларга эшче көчләр җыйдылар. Оргнабор рекламаларында шушындый сүзләр бар иде. Баргач та һәр гаилә торак урыны, эш урыны белән тәэмин ителә, сыер алу өчен дәүләт суды бирә, каралты тирәсендә фәлән сотый бакча, утырту өчен бәрәңге, яшелчә орлыклары һәм башкалар бирелә, балалар мәктәпкә урнаштырыла, тәэмин ителә, гарантияләнә. Хөкүмәтнең бу чараларыннан авылның күп балалы хатыннары файдаланды. Ямшәйгән өйләренең тәрәзәсенә такта кагып, түшәк ястыкларын төреп, күрше-күлән белән саубуллашып, ерак озын юлларга чыгып киттеләр. Киткән кешеләрнең барысы да шунда төпләнде. Хәзер инде авылга аларның таза, шибәр оныклары кайткалый. Алар үзләренең предокларының родной очакларын карарга, төп нигезгә килеп китәләр. Гатият Әсмасының да килене балаларын төяп шул ерак якларга юл тотты. Тик Әсма карчык кына кыймылдарга уйламады. Бөтенесе, килен дә, оныклар да паспорт турында таныклык юнәтеп, ерак юлга чыктылар. Карчык исә үз нигезендә калды. Нәрсә ашап, ниләр ичеп яшәде икән ул? Аның өен кем карады икән? Менә бер вакыт без дә үсеп җиттек. Гатият Әсмасы шулай һаман ялгыз яши. Колхоз аңа ай сайын ярдәм күрсәтә. Кышлык утын бирә, карчык яши. Минем хәрби хезмәттән ялга кайткан көннәр иде. Яшь кенә булса да, минем сабакташны авыл советы рәисе итеп сайлаганнар икән. Күрештек, сөйләштек, өстәл янында утырулар булды. Җәйнең җылы бер төне иде. Әйдә, диде яшьти, бер хикмәт күрсәтәм. Без сагынылган урамга чыктык. Һәм без капка кыймасы җимерелгән, алабута, ат кузгалагы баскан ишек алдына кердек. Йорт эчендә тонык ут яктысы бар иде. Без тәрәзәгә килеп, битләребез белән сыландык. Шул төнне, шул тәрәзәгә килеп текәлмәгән булсам, мин ихтимал язучылык дигән авыр, газаплы хезмәт юлын сайлап алмаган булыр идем. Шул тәрәзә минем рухымда бөтен бер борылыш ясады. Өйдә 7 лампа яна. Ул лампа яктысында сәкедә Әсма карчык утыра. Андагы шат чырай, андагы бәхет. Карчык үзенең малае Миңлебай һәм ерак җирләргә киткән килене, оныклары белән сөйләшә иде. Мин тынсыз калдым. Әсма карчык сәкегә бер күч күлмәк, сөлге, чүпрәк, ашъяулык таратып ташлаганда, йөзенә бәхетле елмаю чыгарып, рәхәтләнеп сөйләшә иде. Бу сөйләшүдә чынбарлык белән карчыкның хыялый матур дөньясы шул кадәр буталган иде ки, минем башым әйләнеп китте. Миңлебай улым, алай димәсин, ерак җирдә аның барысы да кирәк була. Менә бу сөлгене ал син. Бу минем яшь килен булып килгәндәге әйберем. Киҗеле сөлге. Анда Сахалинда киҗеле сөлгене каян табасың син? Мулла Нур, тик утыр, шайтан малай. Әбиең сине сагынмады дип беләсеңме? Ул хәтле капка төбендәге каен ауды дигәчтә. Килен белән бик әйбәт яшәдек, Миңлебай. Киленнәрнең төрлесе булды сугыш вакытында. Килен мине рәнҗетмәде, син дә аны рәнҗетмә. Мин монда калыйм инде улым. Мин тәрәзәдән китеп сулыш алдым. Йорт эчендә тулы бер хыялый тормыш бара иде. Бу хыялый тормышны Әсма карчык үзе тудырган, үзе ясаган иде. Түзеп булмады. Хәер, мин инде әлеге хыялый көч тәэсирендә идем, һәм кеше тәрәзәсеннән карап торуның нинди түбәнлек икәнен белгән хәлдә пыялага тагын текәлдем. Карчык сөлге ашъяулыкларны төрә-сүтә, һаман рәхәтләнеп сөйләшә иде. Миңлебай улым, алай димәсин. Киленнәрнең төрлесе булды бу сугыш вакытында. Килен мине рәнҗетмәде, инде улым син үпкәләмә. Мин ул Сахалинга бармыйм.
Келін бик қыстап қарады, yo'g'isa, yo'q dedim. Minglibay o'lim qaytmisha, ikki oyog'imning birsini otlamayım dedim. Endi mana sen qaytqash. Шул чак өйдә үзәк-үзгеч ачы тавыш ишетелде. Минем чәчләрем үрә торды. Әсма карчык кинәт торып тәрәзә янына килде дә, йөзенә кызганыч рәвеш чыгарып кычкырып җыр башлады. Мин битемне пыяладан алырга соңга калдым. Әллә ул тәрәзә янында без торганны белгәнме? Әллә белеп түгелме? Безнең илләр дугай, бер дугайда без бугай, безнең хәлләр сездә булса, сездә булырсыз шулай. Минем тамак төбенә төен утырды. Һәм мин тәрәзәдән киттем. Безне күреп сизеп җырламагандыр инде ул. Яшьтәш урамга чыккач былай диде. Менә слушай, үзең уйлап кара. Шушы иләс-миләс карчык аркасында күп мәләгә миңа. Без моны кая гына урнаштырып карамадык. Моңа күпме кеше катнашмады. Кача да кайта. Минглибаем янына кайтам дип гел алҗыта. Аннан чыгып кача икән. Теге йортка илтеп бирер идек, бер зыяны юк. Картлар йортыннан кача. Аннан үзе дә килеп җылады. Мине ди, теге йортка тапшырмагыз. Минем ди башыма зыян килгән. Ул зыян ди, сезгә зыян салмас. Шушында яшәп, шушында үлим ди. Мин ди, миңа карап әйтә. Синең ник борчылганыңны беләм. Төнне ут калдырып, пужар фәлән чыгарып, зыян зәүрәт салудан куркасың син ди. Сиңа ди Сталин кушкан. Карт кырыны күзәтеп тор, җәрдәм ит дигән. Сталин үлгәнгә 2-3 ел бар иде. Син ди мине шушы нигеземнән айырма. Әле минем Минглибаем ранный булып яткан Вәшпителгә, госпиталь, барып кайтасым бар. Анда Минглибаемның аяк шуы, аяк киемнәре партянкалар дигән сүз калган. Әле Спирлау каласына шуларны алырга барып кайтасым бар. Яшьтәш кыен хәлдә иде. Бер елдан соң авылга бөтенләй кайткач, Әсма карчыкның хәлен сораштым. Бичара югалган, үлгән диделәр. Әсма карчык турындагы риваятлар соңга калып, әллә ниткән кешеләр аркылы авылга килеп җитте. Ниндидер саташулар аны улы Минглибай үлмәгән, яраланып кына, әле дә булса Свердловск шәһәрендә госпитальдә ята дигән бер информациягә китереп чыгарганнар. Карчык әллә ничә тапкыр поезга утырып, көнчыгышка таба китәргә омтылыш ясаган. Проводниклар аны утыртмаганнар, көннәрнең берсендә ул төнге пассажир поездының тамбурына кереп урнаша алган. Күпмедер сәгать баргач, әлбәттә, тотып билетсыз икәнен белеп, аны Вятские Поляныда төшергәннәр. Әлбәттә, вокзалда каңгырып йөргән карчык белән милиционер кызыксынган һәм бүлмәгә алып кереп сөйләшкән. Карчыкның бәхетенә милиционер татар егет икән. Кая барыш, әби, дигән. Спирлауга. Нәрсәгә, кемгә? Малаем Вәшпителдә ята, хәлен белергә. Билетың бармы? Миңа, дигән карчык, Сталин ирек биргән, Минглибай улым билет биргән. Милиционер шунда карчыкның саташулы сәяхәткә чыкканын аңлаган. Әби, документың бармы, син кайсы яктан, дигән. Карчыкның үз алдындагы егетнең татар икәнлеген аңларга миг куәте җитмәгән. Югыйсә ул үзенең Арча районыннан дип әйтә алыр иде. Әмма тузган, саташкан минем ниндидер бер контроль күзәнәге аның милиционер алдында торганлыгын белдергән һәм карчык Арча сүзен татарча гына дип уйлап, алай гына ярамас дип ышанып, Арчин дигән. Яшь милиционер аны шактый баш ваткач, Арча булырга тиеш дип уйлап, телеграммалар биреп, Арча станциясенә таба утыртып җибәрә. Анда Әсма карчыкны картлар йортына озаталар. 2-3 ел узгач, теге милиционер Вятские Поляны пристанында эшләүче бер кызга өйләнә. Теге кыз безнең авылныкы икән. Берничә елдан соң шул кыз һәм шул кияү аркылы Әсма карчыкның соңгы сүзе авылга кайтып җитә. Арчин. Бичара протокол өчен Арча сүзе бик гади, бик авылча булыр дип уйлагандыр инде ул. Арчин. Бу инде уен түгел. Зәкәрҗан алга.
Сынов, о Родина, расти правдолюбивыми и смелыми. За неумелый взлет прости, презри за ползание умелое. Геннадий Головатый. Туган нигездә карт топыл төбендә укып утырам. Җиләс, яфрак шаулавы башны рәхәт әйләндерә. Нигәдер укып булмый, уйланып та булмый. Нәрсә камашаулы икән? Як-якка каранам. Күрәм, топыл төбендәге өстәл астында иске радио алгыч. Бишара, Родина 47. Моны кичә миннән рөхсәт сорап бетермәстән улым сүтә башлаган иде. Ничә еллар миңа тугрылыклы хезмәт иткән радио алгыч хәзер беркемгә дә кирәкми. Кирәкми генә түгел, ул инде артык, ул инде чыгарып ташланган. Әйе, ул баз артындагы тимер тумырлар өстендә бер кыш чыкты инде. Заманында күпме моң, күпме шатлык, күпме җан рәхәтлеге агызды ул безнең бакчага. Җәйге кичләрне мин аны тәрәзә төбенә күчерә идем дә, тәрәзәләрне төбенә кадәр ачып, үзем бакчаның әллә кай почмакларына барып тыңлый идем. Хәзер мин шәһәрдә авыру картлар шикелле мырлап йөрим. Проигрывательләрен бөтен көченә акыртып форточкага эләләр яки балконда акырталар. Янәсе, менә мин тыңлыйм, шулай булгач сез дә тыңларга тиешсез. Бәлки миндә теге елларда шундый мәгънәсезлек эшләгәнмендер. Юктыр дип юатам үземне, чөнки беренчедән безнең өй бакча эченә түргә урнашкан һәм урам рәтеннән ул бик ерак тора. Икенчедән, ул музыка безнең агачларга бәрелеп бакча эчендә генә йөри. Өченчедән, безнең авылда ул вакытта әле радио юк. Радио алгыч бер бездә генә. Дүртенчедән, кеше ишетсә дә зыян юк. Чөнки мин теләсә нәрсә акыртмыйм, ә концертлар гына тыңлыйм. Казан станциясенең позывной ул вакытта Нәфисә көенең бер өлеше иде. Шуны мандолинада уйнап, Казан безнең күңелләрне әсир итеп үзенә бәйләп куя иде. Ул еллардагы концертларда Мөнирә Булатова, Галия Кайбицкая, Мәрьям Рахманкулова, Зифа Басырова, Шафиқа Куддусова, Гөлсем Сөләйманова һәм әлбәттә инде ике генә туз Фәхри Насретдинов белән Усман Әлмиев җырлый иде. Еш кына Фәйзулла Туишев концертлары тапшырыла иде. Инде шул радио алгыч өстәл астында чирәмлектә аунап ята. Ә бит Родина 47-се булган кеше ул заманда колач җитмәслек байлыкка ия булып исәпләнә иде. Мин бит аны 2-3 айлык хезмәт хакына өстемә пальто булмаган көй алдым. Ә хәзер иске радио алгыч минем күңелне әллә кайларга алып китте. Әллә кемнәр искә төште. Авылда икенче булып моны кем алды икән? Әйе, хәтерлим. Моны район үзәгендә балавыз җыю конторасында эшләүче фронтовик Зәкәрҗан алды. Дөресрәге, район үзәгендәге квартирасыннан радио алгычны үзенең туган нигезенә, карт әтисе белән әнисенә кайтарып бирде. Зәкәрҗан үзе авылда еш була, узышлый да, барышлый да туктый, чөнки бөтен районда бер аның гына мотоциклы бар иде. Дөбер шатыр килеп урамнан Зәкәрҗан уза. Авыл урамында тузан болыты гына кала. Берничә минуттан аларның түр тәрәзәсе ачыла һәм актык хутына кадәр куелган тавыш белән аннан я Казан, я Мәскәү, бер дә булмаса Киров я Саратов сөйли иде. Зәкәрҗан әти-әнисе янында ашыгып кына тамак ялгап ала да, дөнья җимереп, урам куптарып тагын юкка чыга иде. Зәкәрҗан сугыштан 1945 елның сентябрендә кайтты. Тегеләй булай гына түгел. Bir орден, 4 медальны бик яхшы офицерский френчкә тагып, билне яссы, 2 эләктермәле офицер кайышы белән буып, бик яхшы хром итекләр, кызыл кантлы зәңгәр галифелар, союзниклар армиясе офицерлары кия торган яшькелт сора кыйммәтле шинельләр киеп кайтты. Кайткан көнне Зәкәрҗан авылдагы туганнарын җыйды. Әнисе, аның өчен саклаган узган елгы каз түшкәсен турап аш пешерде, табада итле бәрәңге кыздырды. Каклаган каз янына Зәкәрҗан солдат флягасын яткырып куйды. Туган тумача гел аның авызына гына карап утырды. Гел фронт хәлләрен сөйләттеләр. Орденны нәрсә өчен бирүләре турында сөйләгәндә Зәкәрҗан бераз кызып китте. Һәм хикәянең иң кульминацион нуктасында калай кружка төбендәге спиртны су кушмый гына йотты да, кул аркасы белән иреннәрен сөртеп, кинәт кенә урыныннан торды һәм "Вперед, Зәкәрҗан!" дип кычкырды. Кычкырды һәм ике якка ачылмалы түр тәрәзәне рамын белән бәреп, үзенең таза гәүдәсен бакчага ыргытты.
Сугыш күрмәгән халык шунда гына сугышның нинди хәтәр, хәвефле икәнен аңлады. Әйдә, белсеннәр, авылга бит Зәкәрҗан кайтты. Кайтты. Ул вакыттагыча җәяү түгел, ә үз хутына мотоциклга утырып. Авыл халкы 2 көн рәттән юньләп эшләмәде. Бөтен халык Зәкәрҗаннар ишек алдында булды. Әлегә көтү кермәгән иде, һәм Зәкәрҗан көтү каршына мотоцикл белән бара башлады. Беренче көннәрдә сыерлар бик куркынды. Кая ул авыл башына кайтып җиткәч, элеккеге кебек мутлыкка качу. Күзләрен алартып, койрык чәнчеп, авыл урамыннан сырт сикертеп алдырып, һәр сыер үз капкасына кереп, бу гыйфриттән кутылу ягын карады. Зәкәрҗаннарның булай да әйбәт холыклы сыеры бичара берәр атна мотоцикл узатуында куркып чабып кайтты да бузау салды. Урамда көзен тәкә хәтле казлар була. Көз байлыгыннан алар симергән, йокымсырап тәнгә май салып кына ялкау утыралар. Зәкәрҗанның әнисе Шәмсениса карчык ул казлар өчен борчылды. Зәкәрҗан инде район үзәгенә эшкә урнашкан һәм авылга кичләрен генә кайта иде. Шәмсениса карчык кичке якта урам буйлап бер уза. Безнең Зәкәрҗан кайтыр вакыт җитә. Каз үрдәкләрегезне ябыгыз. Ләкин Зәкәрҗан бер казны да таптатмады. Каз үрдәкне таптатмады, әмма малай шалайны кирәген бирде. Зәкәрҗан урамда күренгәндә, ул бик ерактан күренә иде. Буй 1 метр 90 сантиметр, башта полковниклар кия торган папаха, өстә я затлы шинель, я хром пальто, алар 2-3 төсле. Малайлар качу ягын карый иде. Чөнки ул көпер өстеннән узганда малайлар очраса, бер нигә дә карамыйча аларны суга ыргыта иде. Сентябрь суының температурасын ул елны бәк күп малай үлчәде. Мондый вакытта аның әйтә торган сүзе бер генә була иде. Батыр, чыныккан кеше генә ил сакчысы була ала. Ну-ка! Һәм аның белән көпердә очрашкан малай киеме-ние белән аска, суга оча иде. Аның эш шәп, рәвеш шәп, йөреш кыяфәт шәп иде. Шәп булыр өчен Зәкәрҗан үләргә дә риза иде. Фронтта бер тапкыр яралангач, аны әйбер складының мөдире булган диләр. Моңа кимсетеп карарга ярамый. Фронт инде ул. Солдатның сабын, подметка, сөлге склады да үзенең хәвефе, ярасы, үлеме янында ерак булмый. Зәкәрҗан анда шәп, батыр солдатлар, офицерлар белән аралашкан. Сөйләүләренә караганда, генераллар һәм маршалар белән 2 тапкыр өстәлдәш булган. Шул кешеләрне күрү аны әзерлексез, белемсез авыл егетен үзгәрткән дә бетергән. Һәм чыннан да батырлык эшләгән. Фашистларның зур азык складын алган вакытта, ул беренче булган һәм охрана торган объектка граната күтәреп үзе ыргылган. Аның кыю хәрәкәте аркасында зур азык-төлек базасы, аны саклаучы интендант офицерлар һәм солдатлар кулга эләккән. Миңа, диде Зәкәрҗан, герой бирәселәре булган. Ниндидер показатель бал җитеп бетмәгән. Ул язга шәп чыкты. Көннәр җылынуга урамда бөтен авыл халкы карап торганда мотоциклын сүтте, сис тартты, юды, майлады. Ул арада юлда кипте. Зәкәрҗан мотоциклына шәп көзгө куйды, сөйләшмәс булды, гел дулкынланды. Җәйге формага күчте. Яхшы йон гимнастерка, теге кайыш, теге чалбар һәм итекләр. Яшәү формалары буенча әти-әнисе белән бер конфликтта булып алды. Чөнки яз җитү белән Зәкәрҗанның күзе төз лапас астындагы уфаллы арбасына төште. Һәм ул аны азат ителгән гаепсез әсир үзен коткарган солдатлар янына сатлыкҗан полицайны өстерәп китергән кебек, нәфрәт белән ишек алдына алып чыкты да кулына балта алды. Соғыштан кайткан малайның мондый хуҗалыкчыл инициативасына куанып бетә алмаган әти карт рәхәтлектән тамагын кыра-кыра улы янына килде. Нәрсә улым, көйләп куймакчы? Карт җөмләсен төгәли алмады. Яшел йон гимнастеркалы калын күкрәк иркенләп бер киерелде дә, югарыдан селтәп балта белән уфалла тәгәрмәченә берне бирде. Кыргаксыган тәгәрмәч 4 булды. Карт авызын ачып икенче җөмлә әйтергә җыенганда, утын яратырган бүкән янында тәгәрмәч тәртәләрдән учаклык утын гына калган иде. Моның белән алга барып булмый, диде егет, галифе кесәсеннән казбек чыгарып. Бу дошман. Дошманны без юк итәбез. Бу кешелек җәмгыятен алга алып бара алмый. Пока ат көчен,
Ondan qararбыз. Mexanizatsiya. Basta. Qarт әдип тә, җәдип тә әйтә алмады. Ул көнне аның теше сызлый иде. Зәкәрҗан сәгатенә карады. Фосфорлы кара циферблатлы зур швейцар сәгатен ул кул аркасына төшереп үк йөртә. Һәм сөйләшкәндә число, ай, ел, гомумән саннарга кагылышлы предметлар, күренешләрне телгә алганда сәгатькә карап алуны гадәт иткән иде. Әйдә, докторга алып барыйм, диде ул әтисенә. Әтисе әле дә булса арбаны кызганып сүзсез басып тора иде, яңагын тотты. Балам, төш узды бит инде. Иртәнге як хәерле булыр, бер кичкә кермишкә диләр, түзәрмен. Төн узды. Гадәттән тыш аяз, җылы май көне иде. Иртәнге чәйдән соң Зәкәрҗан мотоциклын кабызды. Карт та юлга чыгар алдыннан карчыгына карап, сәке кырына утырып алды, аннан ниндидер дуга кыймылдатты. Я Хода, үзеңә тапшырдык, дип, карчыгына кызганычты бер караш ташлады да урыныннан торды. Улы инде пытыр-пытыр китереп ишек алдын төтөнгә тутырган иде. Терсәк күмелерлек зур кара перчаткалар, танкист шлемы, зур кара күзлек кигән, затлы гимнастерка өстеннән офицерлар кия торган плащ накидка элгән улы мәһабәт һәм котучарлык дәрәҗәдә матур иде. Яхшы тотынып утыр, диде ул әтисенә үзенең билен җайлап. Авыл урамында сузылып тузан гына калды. Авылдан Арчага кадәр 18-20 чакрымнар юл. Басу капкасын чыгуга Зәкәрҗан газ өстәде. Шүткенә борылып, әти 30-ны бирәм, диде. Двигатель искиткеч көйле, юл яхшы тигез иде. Бираздан Зәкәрҗан, әти 40, дип җилгә кычкырды. Казыйлы үрен төшкәндә җил тагын бер кисәк тавышны йолкып, умырып алды. Әти 50, ныграк тотын. Арчага җитәрәк юл тагын да әйбәтләнде, юлга вак таш сипкәннәр иде. Кот чыккыч тизлектә таш бөртекләре Зәкәрҗанның кара күзлегенә бәрелделәр. Әти, аркага ятыбрак бар, 60. 70! 80 дигәндә Арча урамына килеп керделәр. Инде тизлекне киметергә кирәк иде, Зәкәрҗан 40-ка калдырып, чышт итеп поликлиника каршына килеп туктады. Ялт кенә сикереп төшеп, зур перчаткаларын салганда игътибар итсә, әтисе юк. Кинәт кенә ул куркуга калды, әмма паникага бирелмәде. Димәк, Арчага кергәндә әтисе очып төшеп калган. Юлдан читкә тәгәрәгән булса берни дә юк. Ике якта йомшак күҗем басуы иде. Фронтовик кеше салкын кан сакларга тырышып кире борылды. Арча басуында әти карт юк иде. Аһа, казыйлы үрен төшкәндә очкандыр дип уйлады егет һәм газ бирде. Карт ни хикмәттер анда да юк иде. Зәкәрҗан куркуга калды. Шулай йөри торгач авылга кайтты. Юлда төшеп калгач, берәрсе утыртып авылга кайтармадым икән дигән бик сыйык өмет белән капка төпләренә кайтып туктады. Һәм күңелсез чырай белән өйгә керде. Керсә, гаҗәп, әтисе белән әнисе тыныч кына чәй ичеп утыралар. Карт кәефле иде. Әйдә улым, утыр, кайтып бик әйбәт эшләдең әле, диде. Үзенең битенә, маңгайына әллә ничә җирдән гәзит ябыштырылган иде. Ходаның хикмәте, син басу капкасына борылганда ук очып төштем мин. Шунысы ярады инде. Теге мәлгун теш төбе белән сынып чыкты бит. Авыз белән юл каткагына барып төшкәч. Менә анадан яңадан туган кебек булдым. Әйдә улым, утыр. Нимә? Каян борылдың? Әллә 2 чакрым ук киткәнсеңме? Масарага хәтлек түгелдер ич? Эштүсин, аны тиз генә туктатып та булмый торгандыр. Әйдә. Тукта әле, мин нигә соң өстәл астындагы иске радиоалгычка карап ятканда буларны хәтерләдем. Әйе, берничә еллар узып егет булгач, мин Зәкәрҗан белән сөйләшеп утырдым. Ничек инде син шундый шәп егет, фронтовик, без яшүсмерләр сокланып йөргән кеше төрмәгә эләктең. Сиңа бер дә туры килми бит бу. Сине бит бөтен авыл халкы бик намуслы кеше дип белә. Зәкәрҗан инде улая төшкән, авыр сулап куйды. Аның элеккеге шәплеге күзләрендә генә калган сыман иде. Ничек бу сиңа әйтергә? Как бы тебе сказать, димәкче була. Эш бит менә ничек тора иде. Гел тәрҗемә итеп сөйле шайтан. 47-нче елның коры җәе, засуха. Халык нервный, бөтен җир көя. Минем дә план яна. Бала тапшыру планы яна. Мин бит ничә районга бер кеше. Миндә яңа Шүриле, Саба, Кукмара, Тәкәнеш, Мамадыш районнары. План юк. Ничек бу сиңа әйтергә?
Кайттым әти карт белән әни карчык янына. Мунча кирдем. Әни ясаган квасны эчтем. Син беләсеңме, мин үз гомеремдә 100 граммнан ары акны эчмәдем. Белмисең. Беләсеңме, күпме кеше әнә шул границаны белмичә харап була. Миңа фронтта вакытта начальник снабжения дивизия әйтте. Ир кешегә диде сугышырга, дошманны җиңәргә генә түгел, егетлек диде каждую минуту кирәк. Син диде Фәхри Галләмов дөньяда матур итеп яшисең килсә, бер кайчанда, бер нинди обстановкада да үзеңнең маркаңны төшермә. Икенче 100 грамм диде, безгә ул вакытта фронтовой паёк бирәләр иде. 100 грамм сине кешелектән чыгаручы иң коварный көч. Менә шулай. Шкафтан алып 100 граммда эчтем. Рәхәт җиләс көн, әмма яңгыр әле дә юк, болытлар күренми генә. Эч пуша. Фронтта андый состояниене белмәдем мин. Монда ужас. Ятам. Үрелеп кенә приемникны кабызам, минем бит Родина 47 бар иде. Авылда беренче булып мин алдым. Мин аның бу хатасын төзәтеп тормадым. Миңа нәрсәгә ул? Кабыздым, тыңлыйм, әйтә бит бу. Саратов сөйли ди. Хош сөйләсен. Безнең планет өстендә дуслар, туганнар өчен эфир иркен. Саратов сөйли. Белдерүләр тапшырабыз ди. Анда кайда үтүк ремонтлыйлар? Волга аркылы паромда эшләргә нинди кешеләр кирәк? Кайсы ательеда үз сокнаңнан пальтолар тегәләр и так далее. Шуннан тыңлыйм. Балавыз буенча Саратов әзерләү конторасы хәбәр итә ди. Фәлән сумнан балавыз алабыз ди. Минем колаклар үрә торды. Родина 47-нең тавышын көчәйттем. Булар безгә караганда әллә ни кадәр арзан түли икән населениегә. Тәк дип уйлыйм мин. Без кем? Совет гражданины. Саратов өлкәсе умартачысы кем? Тоже. Балавызны мин кем өчен җыям? Дәүләт өчен. Саратов конторасы кем өчен? Тоже. Теге умартачыга Саратов күпме түли? Фәлән сумда, фәлән тиен. Мин күпме түлим? Почти 2 тапкыр артык. Саратов өлкәсе умартачысы кем? Үзебезнең совет гражданины. Утны суны кичкән, сугышта җиңеп кайткан, ватан өчен канын куйган. Мин шул туганыма яхшылык эшли аламмы? Шуңа хакым бармы? Уйлап ятам, бар. Бар и все, бар. Тәк, шуннан 3нче көннең кичендә мин Саратовта. Шуннан шул? Зәкәрҗан авыр сулады. Кәкере хочешь, бекере делаешь. Тагын бер айдан мин үтермәдә. Мотоциклны саттык. Орден медальләрне әти картка бирдем, сакла дидем. Мин и вдруг үтермәдә. Минем начслужбы фронттагысын әйтәм. Моны ишетсә, туп-туры бомбардировщикка утырып, Казанга кайтып төшәр, Идин Мөхәммәтовның үзенә керер иде. Гали Идин Мөхәммәтов ул елларда Татарстан АССР Верховный Советы Президиумы председателе. Зәкәрҗан авыр сулады. Бу тарихны хәтерләү аның рухын имгәтә, җанын каһәрле иде. Без дәшмичә генә урамга карап утырдык. Зәкәрҗанның да, минем дә ялга авылга кайткан көннәр иде. Калганын мин хәтерлим. Буларына Зәкәрҗан автор үзе кирәк түгел. 1948 елның язы. Авыл язгы чәчүне төгәлләде. Заемны түләде. Әмма ел авыр. Бакча китмәнлисе бәрәңге утыртасы бар. Колхозда атлар җитми. Зәкәрҗан гаиләсендә дә бер зур мәсьәлә бу. Үзе ат җиккән кешеләрнең ул турыда борчыласы юк. Зәкәрҗанның үзеннән байтак яшь бер сеңлесе бар. Ул кыз исә я урман эшендә, я юл эшендә, аны ирекле шәхес буларак гел разнарядка буенча шулай читтә йөртәләр. Бакча китмәнләргә дә Зәкәрҗанның әтисе дә, әнисе дә инде карт. Ат җигүчеләр дә әрсезләнде. Бер яртысыз яннарына да килеп булмый. Нишләргә? Авылга шул көннәрдә генә үтермәдән ачык хат, открытка килеп төшә. Анда исә булай язылган. Открытканы авылда укымыйча бирмиләр, капкасына керешли булса да, Ходай мине гөнаһлы санама дип укынып булса да, открытка укыла һәм бу да укыла. Кадерле әти һәм әни, сеңелем Зөлхәбирә, сезгә ерак җирләрдә нахак бәла аркасында ятучы, но да ләкин бер дә газап күрмичә прораб булып акча эшләп ятучы улыгыз Зәкәрҗан күп сәлам җибәрә. Әти, әни, конкрет эшкә күчик. Инде яз җитте, сезнең бакчаны эшкәртәсегез бардыр. Әти, син шуар йөрәкле кеше. Мин сине беләм. Син тагын мин моны булдырам әле дип көрәк белән бакчага чыга күрмә. Бүсерең кузгалыр.
Инде күрше-күләндә ат җигеп колхозда эшләүче егетләр бакчагызны сөреп бирик дип бик алҗытсалар, минем бер үтенечем булыр. Бакчада иләнгән кәҗә тиресенең хромына төреп, Кукмара районы ядегәрдә иләтеп кайткан тире 8000 акча күмелгән иде. Плуг белән эләктереп шуны харап итмәсәләр ярар иде. Бакчаны эшкәрткән малайга акчаны таба калса, берәр йөзен жәлләмәгез. Исән булсак безгә дә озак калмады инде, нахак бәләләр аркасында прораб булып, әллә ни кадәр акча эшләп йөрергә, чит җирләрдә аларның бакчасын ул елны 3 тапкыр сүрделәр. Алдагы язга Свердловск ягыннан М72 мотоциклына утырып Зәкәрҗан кайтты. Рәвеш-кыяфәт нәкъ элеккечә иде. Киемнәр шулук, хәтта бераз затлырак та. Кайтты, яз көне иде. Авылда әлеге дә баягы мәшәкать, бәрәңге бакчасын казу мәшәкате бара иде. Нишләргә? Әти-әнисе тап-таза егеткә көрәк тоттырмакчы булып карадылар, әмма егет каршы торды. Бу юл белән алга барып булмый, дип ул кырт кисте. Артык сөйләшеп тормыйча, нәрсәдер нидер планлаштыра уйлана иде. Европа диде, көрәк белән җир сөрми. Шул көннәрдә генә авылга райфо агенты килеп төшә. Гадәт буенча атын туарып янгын сараендагы бүлмәгә ябалар, солы башак бирәләр. Ат таза. Агент бер көн ята авылда, 2 көн ята. Атны исә гел сыйлыйлар. Финагент та бал белән майда гына йөзә. Авылда итек басып шуннан подоходный налог түләүчеләр күп. Подоходный налогның күләмен билгеләү тулысынча финагент карамагында. Колхозның бөтен аты тиргә батып кырда эшли. Сөрәләр, тырмалыйлар. Язгы чәчү бек авырлык белән бара. Зәкәрҗан бер әйләнә янгын сарайын, 2 әйләнә, эше пыша. Үзенә дә инде эшкә урнашырга вакыт. Менә икенче көнне кич соң гына ул янгын сараена килә. Шау итеп килеп керә, каравылчы картны эзләп уята. Кая ди? Кунагың атын алып кайтырга кушты. Төнге караңгыда Зәкәрҗан арыслан кебек таза ат белән бәрәңге бакчасын гөл балчыгына әйләндерә. Атка да бер аяк язарлык кына эш була бу. Моны берәү дә белми кала. Тик иртәгесен өенә чәйгә кайтып барган каравылчы карт кына Зәкәрҗаннарның күпереп яткан бакчасын күреп эшнең нәрсәдә икәнен аңлый. Каравылчы карт аңа дәгъва белдереп караган икән, Зәкәрҗан аны кырт кискән. Безнең карт әти белән карт әни дигән. Ул бакчадан 40 пот бәрәңгене көзен дәүләткә тапшыра. Мин үземне генә кайгыртмыйм, мин зурдан уйлыйм. Шәһәрдәге рабочий класска бәрәңге кирәк. Соң бит караклык була бу, өнекәш, дигән каравылчы карт. Зәкәрҗан анысына да җавап тапкан. Каракныкын дигән бур урлаган, аны Ходай турылаган. Auf Wiedersehen, Зиятдин абзый. Зәкәрҗан шул көнне үк районга китеп барды. Межрайбазаны җитәкләрлек инициативалы кешене районда күптән эзлиләр иде. Тегеннән бик шәп характеристика белән кайткан Зәкәрҗанны бер көн эчендә директор иттеләр дә куйдылар. Штат буенча тиешле 2 тәгәрмәчле дәүләт мотоциклынан ул баш тартты. Малай шалай дип белдегезмени мине? Мин үз машинам белән йөрим. Минеке ичмәсә кая барып туктасаң да 100 кызартырлык түгел, дип сөйләнде. Район үзәкләре, шәһәр, тимер юл станцияләре арасында бу машинасы белән ул ду күчереп йөрде. Ул бер кайчанда мотоцикл дип сөйләмәде, аныкы гел машина булды. Авылга машина сүзе Зәкәрҗан мотоциклы мәгънәсендә кирип урнашты. Бер вакыт ул Казанга барганда, шул машинаның бишегенә мине дә утыртты. Ул хәзер сак йөри иде. Курыкмыйча утырдым. Эссе көн иде, арча ашханәсенә туктадык. Кирдек. Зәкәрҗан кара күзлеген һәм иләмсез зур перчаткаларын гына салды да, куеныннан китап зурлыгы бумажник чыгарып, тастымал кадәр йөзлекне буфетчицага сузды. 2 шешә лимонад, диде ул читкә караган килешкенә. Зур йөзлектән бирелгән сдачаны санамыйча гына куенына тыкты. Казанга килеп җиткәнче шулай 2 ашханәгә һәм 1-2 авыл кибетенә туктап, ул йөзлекләр чыгарды. Кайда 2 стакан квас, кайда компот эчтек. Минем фәкыйрь берлекләрне чыгарырга ул бөтенләй мөмкинлек бирмәде. Кешене кисәсеннән нинди акчалар чыгаруына карап бәялиләр, диде ул. Син бер вакытта да эре акчаны саклап йөртмә, ул гел күренергә тиеш. Мин бит сдачаны теләсә кайсы кибеттә яңадан эреләндерәм. Кибетчеләр бик шатланып эшли аны.
Чөнки көне буе акча ваклауларын үтенеп, аларның үзәкләренә үтәләр. Ә мин на тебе эреләндерәм. Шәп йөрүнең кайбер атрибутларын ул миңа әнә шул сәяхәттә сөйләде. Менә синең әле яшь вакытың диде ул. Әле синең барысы да алда. Егет кешегә әйбәт яшәргә, яхшы йөрергә мөмкин. Бөтен мөмкинлекләр бар аңа. Менә мин тегеннән 25 мең акча белән кайттым. Урламадым, таламадым. Көн эшләдем, төн эшләдем. Юләр. Андый җирдән 25 мең сездә кайтырга ярыймыни? Анда бит аракы юк, хатын-кыз юк. Кесәңдә акча булу егетлекнең бер показателе. Аннары, менә син үскәч бәлки берәр начальник булырсың. Әйтик, район үзәгендә. Килеп төшәсең авылга. Сиңа мөнәсәбәт каян башлана? Колхоз идарәсе янына син килеп җиткән моменттан. Җәяүләп, әлсерәп килеп кер. Велосипедта кил, атка утырып кил, машинада кил. Шуның һәрберсенә аерым бер мөнәсәбәт. Җәяүләп килеп кергән кешене бар дип тә белмиләр аны. Аннан кызлар мәсьәләсе. Мин үзем байтак күрдем бу өлкәдә. Әмма шунысын әйтә алам, минем өчен елап йөргән кызлар күп булды. Ну да ләкин миңа әрәнчеп елаучы булмады. Без йөреп тә карадык инде. Егет шундый булырга тиеш. Урамдан барасың, каршыңа килгән кыз аягын саташтырып сөртүнә. Без сөртүндердек инде яшь чакта. Хәзер олая барабыз. Менә син бик юк нәрсәгә гаҗәпләнгәнсең. Имеш, 3 төстә хром пальто алырлык акча каян. Имеш, 3 пальто бер юлы нәрсәгә. Ә мин сиңа әйтә алам, минем хром пальто өчәү түгел, берәү генә иде. Һәм мин аны 2-3 ай кигәч, Казанга барып химчисткада буятып ала идем. Аларга барыбер ич. Бер барганда күзеңнең явын алырлык итеп карага буятам. Икенчесендә кызылга, сарыга да буяттым әле бер тапкыр. Халыкка нәрсә аңа? Халык ул химчистка белән эш итми, ә сөйли бирә. Зәкәрҗан тагын бер пәлтә алган. Дип керсенеп куйды ул. Без йөреп тә карадык инде. 34-35 елларда Мәскәүдә метрополитен төзүдә эшләдем мин. Колхоз җибәргән иде. Кайтам авылга, кич гармонга җырлап узам. Беләсеңме нинди кушымталар бар иде безнең ул чакта? Ах, метрополитен, яратам ни хәл итим. Шулай урамнан җырлап узасың. Аннары, ах, метро юллары, йомшак иде куллары. Монысын күз атып йөргән кызыңның өй түреннән җырлап узасың. Син үчти. Синең күзең төшкән кыз сиңа әлегә отказ бирә. Но отказ бирә синеке була бара инде ул. Йокламый ул. Син нәрсә әйтеп узасың дип көтеп ята ул. Син шунда гордый гына җырлап узасың. Кемнең кулы ул йомшак иде? Может ул минем Мәскәүдәге кызымныкыдыр. Крепостьне әнә шулай Суворов әйткәнчә чигенеп аласың. Ул әйткән бит, һөҗүм белән алып булмый торган крепостьларны без чигенеп тә ала беләбез дигән. Но чигенә белергә кирәк. Яраккарак киткәч тагын бер нәсибәсең. Ах, метро, бер күрешү ни тора. Без йөрдек инде каш. Кызлар, безне күргәч, күз карашларын түбән төшереп, бер генә җөмлә әйтәләр иде. Сез миңа бик якын бер кешемне хәтерләтәсез. Ә без моны аңлыйбыз. Сине ошатам дигән сүз ул. Сиңа ошаган бер кешесе дә, бер якыны да булмаган аның. Безгә ул сүзләрне күп ишетергә туры килде. Ә без чыннан да хәтерләтә идек. Кое-кабо. Машинага капиталь ремонт кирәк икән. Зәкәрҗан аны кайтышлый Биектауда авторемонт мастерскойында калдырды. Биектау станциясендә билетлар алып поездга киреп утырдык. Билет алганда ул тагын бер йөзлекне ваклатты. Капчык күтәргән кешеләр ихтирам белән аның артыннан карап калдылар. Вагонга киреп утыруга гимнастерка кесәсеннән күзлек алып киде дә гәзит укый башлады. Каршында фырт кына киенгән 2 кыз бара иде. Шунда мин бер нәрсәгә игътибар иттем. Зәкәрҗан гәзитне бөтенләй укымый, укыган сыман гына әйтеп бара. Ахырдан тагын бер нәрсә ачыкланды. Күзлек гади тәрәзә пыяласыннан икән. Ул елларда ревизорлар бик еш һәм бик күп йөри иде. Вагонның 2 ягыннан планшеткалар аскан, кителле, кокардалы мәһабәт шибәр урыслар билет тикшереп килә башладылар. Ревизорлар кергәч вагонда кеше бер кат каушап ала. Билетың да бар, әмма каушыйсың. Югалтмадым микән? Билетның берәр гаибе юк микән? Шул уй һәркемнең башыннан уза һәм кешеләр җиңелчә дулкынланып билетларын сузып ревизор килгәнне көтеп утыралар. Монда да шулай булды.
Теге кызлар борчылды, мин дә билетымны суздым. Бары тик Зәкәрҗан гына гәзит каравын дәвам итте. Ревизор аның янына килеп басты да эндәште. Ваш билет, гражданин. Зәкәрҗан шунда сискәнеп китте һәм күзлеген салып, күкрәк кесәсеннән кызгылт каты тышлы кичкенә удостоверение сузды. Ревизор «Извините» дип әдәпле елмайды да китеп барды. Кызлар алдында Зәкәрҗанның дәрәҗә кинәт кенә күтәрелеп китте. Аңа кыйыклап та турыда карадылар, күз аттылар. Зәкәрҗан шуның белән бәхетле иде. Бу уенның мәгънәсен мин аңладым. Поезд билетын ул Биектау станциясында ук удостоверение дип алтын хәрефләр белән язылган буш катыргы эченә тыккан иде. Бу теләсә нинди очракта да оттырышсыз уен иде. Ревизор удостоверениены алып ачып караса, аның эченнән билет килеп чыгачак иде. Ревизорга билетың булгач шул җиткән. Зәкәрҗанга ярты вагон халкына күренерлек эффект ясагач, шулай ук җиткән. Зәкәрҗанның шулай да өйләнү мәсьәләсендә осечка булган дип сөйләделәр. Чындырмы, ялгандырмы, аның кебек кешеләр турында гадәттә булмаганны да сөйлиләр. Ләкин чынга охшый. Өйләнү мәсьәләсендә осечка бирү аның кебек егетләр өчен гадәти бер хәл ул. Әнә нәкъ шул мәсьәләгә иң аз игътибар бирәләр алар. Зәкәрҗанның эш булайрак булган. Ул үз системаларындагы бер зур начальникның кызы белән танышкан. Кыз шәһәрдән, егет авылдан. Кыз шәп, укымышлы, чибәр, дастоен, буйлы сынлы, егет шәп, укымышы әллә кем булмаса да шәп, вәссәлам. Әмма кызның авылга кайтасы килми. Егетнең әти-әнисен ташлап китәсе килми. Анысын ул булдыра алмый. Шулай булгач кала бер вариант. Бабай, ди егет әлеге начальникка. Ул инде үзен кияү дип исәпләп бабай дип эндәшә. Менә без булай әйтик. Безгә рөхсәт бир, без язылышыйк. Кыз сездә яшәсен. Мин бит гел килеп китеп йөрим. Аңа да рәхәт үз әтисе-әнисе янында. Миңа да неплохо килеп китеп йөрү. Теге начальник имеш бик нык дулап, Зәкәрҗанны өеннән куып чыгарган ди. Ләкин арттырып сөйләмиләрдер. Еллар узды. Зәкәрҗан һаман шәһәр юлында командировкада йөрде. Авылда хатыны күренмәде, булмады. Соңгы елларда ул доротделда начальник иде һәм сөйләшкәндә кешеләргә булай әйтергә ярата иде. Дөньяда юнлы 3 профессия бар. Икмәк үстерү, умарта корта асрау һәм юл төзү. Мин сугышка кадәр колхозда ат белән эшләдем. Җир сөрдем, иген үстердем. Сугыштан соң балавыз җыйдым. Олайгач, хәзер менә юл төзим. Монысы особо әйбәт эш. Балчык дөньяда күп, ул өстән чыкмый, аның белән эш иткәндә растраты булмый. Ә мин балавыз вакыйгасыннан соң андый эшләрдән бик куркам. Ну инде мин бераз гына иртәрәк туганмын. Яшь вакытта укып, белем алып булмады. Ну да ләкин, әгәр бүгенге яшьләргә бирелгән мөмкинлек миңа бирелгән булса, биллаһи дип әйтәм, мин инде бүген я Антарктидада фәнни бер станция начальнигы булып эшлим. Һәм бөтен авылга посылка белән кит майы җибәреп яшим. Или на худой конец, мин бүгенге көндә БМОда балавыз бал җитештерү комиссиясенең председателе булам. Белемсез калып харап булдым. Ну да ләкин эшләдек, сугыштык, җиңдек, яшәдек, шәп яшәдек. Ул заманнардан бирле инде 30 елдан артык вакыт узган. Казан Арча поездында әле дә кеше күп йөри. Арча ашханәсенең каршына мотоцикл белән әле дә килеп туктыйлар. Вагоннарда әле дә гәзит укып йөрүче кешеләр бар. Колхоз идарәләренә әле булса да районнан кешеләр килеп туктый. Әмма Зәкәрҗан пенсиядә инде. Ул әти-әнисен җирләгәч, ниһаять шәһәргә күчеп килде. Теге хатында аның 2 баласы үскән икән. Хәзер алар бөтен бер гаилә. Зәкәрҗан мине танымый. Шәһәр урамында аны мин күргәлим. Һәм аның яшьлеген сагынып карап калам. Ул улайган, әмма кыяфәт һаман шәп. Өстендә шия кызгылт каккан тун, суык көннәрдә аягында эт тиресеннән эшләнгән унты, башында полковниклар кия торган бүрек. Гомумән аның картлыгы әйбәткә ошый. Мине аның картлыгы борчымый. Мине үзебезнең якта шундый шифырт егетләр бармы икән? Зәкәрҗан мәктәбе әле дә яши икән дигән фикер борчый. Ул бит буш шәп кенә түгел, эшлекле шәп иде. Ара-тирә мин авыл егетләре арасында мәхәббәтлекне, горурлыкны күреп куанам. Нигә мәхәббәт, горур булмаска?
Син бит комбайнер, нефтяник, шофер, син директор, зоотехник, председатель, агроном, ветеринар. Син яшь, таза, бәхетле. Син эш кешесе. Ара-тирә Казан Арча поездының вагоннарында мин аның сыман берәр егет күреп алам. Һәм шатланам. Зәкәрҗан мәктәбе яши. Егет кеше мәһабәт булырга тиеш. Ире, эшлекле булырга тиеш. Тормышны эшлекле кешеләр алып бара. Имеш, Зәкәрҗанның бердән-бер сеңлесе Зөлхәбирә абыйсы сугыштан кайткан елны мәктәпкә колхоз җыелышына килгән. Клубның ремонтта вакыты. Килсә, җыелыш башланган. Президиумга моның абыйсын сайлаганнар. Орден медальләрен чыңлатып, мәһабәт утыра икән теге. Зөлхәбирә өенә кайтышлый әтисенең бер туган сеңлесе тәтәсенә кергәндә, барып кердем мәктәпкә. Карадым як-якка. Тәтә җаным, безнең абыйдан да матур кеше юк, дигән. Абыйсы турында һәр сеңел шулай уйларга тиеш дип беләм мин. Аннары бераз тын алгач, Зөлхәбирә булай дип тә куйган. Тәтә җаным, кызлар арасында мин матур, егетләр арасында абый матур. Иске радио алгышка карап утырганда, мин шуларны хәтергә төшердем. Герман җире яшел үлән. Герман көе безнең авылга кинәт килеп керде. 1941 елның көзендә авылга өйләрдә бер мәлне гел шушы көйне җырлый башладылар. Моның нибары 3 җыры бар иде сыман. Тып-тын гына шәл бәйләп утыручы килен яки кыз бер вакыт күкрәк тутырып бер сулыш ала да, борын астынан гына көйли башлый. Шуны гына көткән гармунчы да гармун телләренең сөякләреннән шапы-шупы китереп бармак шудырып ала һәм эргәгә керә. Шын йөрәктән күкрәк тавышы белән җырлыйлар. Атландым атының биленә, киттем Герман җиренә, ләй Герман җире яшел үлән, әллә кайтам, әллә үләм. Җырның беренчесе тәмамланганда күп кешенең күзендә яшь була. Чөнки Герман сүзе ата-бабадан килгән зур бәхетсезлек, ятимлек, туллыкны аңлата иде. Герман диюгә авылның 3 карты искә төшә. Булар метрда 10 сантиметр биеклегендәге Әптел карт, ул гомер буе үзенең ярманда плин булып ятканын сөйли иде. Икенчесе аз сүзле, чиста йөзле Хәнәфи карт. Әсирлектә газап чигеп ятканда укымышлы егетләрдән танцыга өйрәнеп кайткан кеше. Һәм өченчесе кызыл сипкелле, җирән сакаллы Хәйрулла абзый иде. Анысы немец сүзләрен кыстырып сөйләп җанны өшетә иде. Хәер, 4нче карт Насыйбулла абзый да бар. Әмма ул география, тарих буенча гадәттән тыш төгәл мәгълүматлы кеше, безнең күз алдында элеккеге әсирдән бигрәк зур укымышлы бер кеше буларак тора иде. Теге җырны җырлаганда күз алдыннан бер артлы әлеге картлар үтә. Берсе кичкенә буйлысы, әсирлек газабыннан сатылган, изелгән, икенчесе Герман көенә бии әйләнә кебек, өченчесе җирән сакаллысы немецча сүгенә. Donner better дип ачулана сыман. 4нчесе кулына күрсәткеч таягы тотып, картадан Франкфурт, Магдебург, Гамбург дигән җан өшеткеч куркыныч исемле шәһәрләрне күрсәтә сыман иде. Җыр тагын күтәрелә. Инде тул калган киленнәр күз яшьләрен яшереп тормыйлар. Алъяпкыч итәге яулык пошмагы белән сөртеп алалар. Җырга гармунчы да кушыла. Герман көйен, Герман көйен, Герман көйен яратамлай, Герман көйләренә җырлап хәсрәтемне таратам.
Җырлаучыларның карашларында Германга карата нәфрәт белән бергә аңлашылмаган сорауга җавап көтү дә сизелә иде. Нинди халык бу Герман? Ник гел безгә тия ул? Нәрсә кирәк соң аңа? Әнә бит Әптел абзый сөйли, аларның өйләрендә кеше санынча бисәпилке бар ди. Ә безнең авылда нибары бер кеше дә. Нәрсә җитми бу явызларга? Ник безнең авылның ирләрен кырабылар турып? Герман көе бу сорауларга җавап бирми иде. Авылда сугыш вакыты дип торылмады, җырлы-биюле бәйрәмнәр уздырып барылды. Шуларның берсе һәр җәйне язгы кырышлары беткәч, Сабантуй итәсе көннәрдә клубта уздырыла иде. Моның тәртибе булай. Клубта җыелыш ясала. Халыкара хәлләрдән соң һәр колхозчының быелгы кампаниядә ничек катнашканлыгына бәя бирелә. Аннан алдынгыларны бүләкләү. 10-15 көн хезмәт көне белән бүләкләнгәннәр бар. Бу бердә уен түгел. Беренче ведомос белән яңа арыштан аванс таратканда, хезмәт көненә 100 граммнан гына бирсеннәр, 1 кило ярым он дигән сүз ул. Хәер, беренче авансны 10-20 граммнан бирәләр иде. Җыелыш бетешкә, клуб ишек алдына өстәлләр куелган, аш китерелгән була. Колхоз хисапчысы, табельщигы, тагын бер активист исемлек буенча аш бүлә. Зиннәтова Мәрфуга, 3 җан. Мәрфуганың агач табагына табельщик 3 чүмеч өйрә сала, хисапчы яшел эмальле зур табактан 3 кисәк ит алып, чап иттереп Мәрфуга табагына ыргыта. Хисмәтова Зәйтүнә, 6 җан. Табельщик аның табагына 6 чүмеч аш сала, хисапчы исә күпсенеп рәнҗеп 6 кисәк ит эзли. Әмма ирләргә монысы кызык түгел. Ирләр сугышка яраксыз, аксак-туксак, чукрак-чулак һәм сугыштан яраланып кайткан кешеләр. Булар төшереп алганнар, чөнки бер читтә исемлек буенча ши аракы сатыла. Ирләр сүгенә эчәләр, 4тән 3 өлеше кое суы диләр. Ирләр кәефле. Авыр эштән соң шулай бер көн мамык куеп, ачлык җәфасын, сугыш хәсрәтен онытып торалар. Авылга сугыш афаты белән бергә аракы керде. Иң кызганы Галимша, яшьтән чукрак. Колагы да эшкә ярамагач баш сөягенә таба ятып биткән. Ул бик кычкырып эндәшсәң генә ишетә. Ә булай дөнья белән алыш бирише юк. Үз көенә яши бирә. Колхоз эшендә карусыз. Борчак чапканда иң күп эшләгән шул. Ничек ирешәдер ул аңа берәү дә белми. Югыйсә чалгы муенына чорналган этешәгесе катыш борчак саламын алып ташламый, чалгысын күтәреп шуның борчагын ашап бетергәч кенә эшкә тотына. Ял итәргә утырганда сөйләргә ярата. Гомер буе кеше авазын начар ишеткәнгә кайбер авазларны гел үзенчә чыгара. Минем колак ишетми бит. Вакыт баранда. Каты тәмәке тартсаң кыйлата бетә. Преска ачылып тора. Мең бәлә белән каты тәмәке нинди була ул дип сорыйсың. Каты тәмәкеме? Самасатны чапканда праз шия путагы, имән яфрагы кушып җипәрәсең. Шуны тартканда төтенен юткач праз күзләрне йомып, бурынны кысып торасың. Шуннан колак иче кымыр җыйп башлый. Шуннан кыйла теке. Пик. Кәзит кәгазенә куям мин аны. Ә бүген ул кызган башын кыйгайтып алган да 8 телле тальянкада сиптерә. Ул бер генә бию көен белә. Ул көй Чабата көе дип атала. Ул көйне дөньяда бары тик Галимша абзый гына уйный белгәндер. Музыка фольклоры фондларында бу көй сакланмаган булса, безнең культура мирасыбызның зур югалтуы була бу. Чабата көе бик экспрессив иде, һәм Галимша абзый моны уйнаганда бии белмәгән кеше дә үзеннән үзе селкенә башлый. Бик кызганыч, әмма нишлисең? Сүз белән көйне биреп булмый. Һәр хәлдә Галимша абзый бөтен сугыш афатын, хәсрәтен онытырлык итеп, дер селкетеп шул көйне уйный, һәм яшен картын биетә иде. Безнең авыл утмуртлардан чыккан, урман эченә чумган халык булганлыктан бу көйдә урман шавуда, утмурт ритмында тагын әллә ниләр бар иде. Шунысын гына әйтә алам, бала вакытта миңа бу көй иләк өстенә куеп ду күчереп кайгы хәсрәт иләү булып күз алдына килә иде. Галимша абзый уйный. Бу көйгә 3 кеше бер юлы бии. Булар авылның иң оста биючесе, сугыштан кулы яраланып кайткан агротехник Шуар Нигаш, үпкәсе авыру сәбәпле сугыштан калган дөньяга мәҗлес өчен туган алтын куллы тимерче Нутфый,
Ике сүзнең берсендә русча сүгүнү сүзе катыштырып, Алланы искә ала торган шахтер Баязит. Ул Галимшаның дуаны, гармунчы, гомер буе көмер чапкан, бөтен гаиләсе оккупация зонасында калган да, үзе монда җанына урын таба алмыйча йөри. Күзен ачар күргәнлектән сугышка җибәрмиләр. Баязит гел сүгенә генә. Алланы гел шул вакыт телгә ала. Ә бүген ул тилеләр шәби. Клуб алдындагы чиремне авыр дагалы күн итеге белән таптый. Birazdan şabata көйі туктый, гармунны Баязит ала. Анысы әллә ниткән чит ят көй уйнап җибәрә. Менә уртага җирән сакаллы, кызыл сипкелле Хайрулла карт чыга. Хайрулла карт гомер буе фермада каравылчы, авылда бер аның йорты гына землянка. Аның бабалары Марий булган диләр. Хатыны мөселманлыкка чыккан керәшен. Хайрулла карт җирән сакалын селкеп уртага кереп бөтерелде, кулларын җәеп ян башларына сукты да кычкырып җибәрде. Кикирикүк! Аннан бугазыннан каты тавыш чыгарып, нәкъ әтәч төсле уылдап алды. Мин, диде, ярманда пилиндә вакытта иптәшләрне гел шулай көлдерә идем. Әле конвойларда көлә иде. Du bist хан, син нәкъ әтәч дип эшләре катып көләләр иде. Шулай диде дә, әйләнә эчендә биеп китте. Бармаклары шартлатып, шүгәләп, бөтерелеп алгач, җырлап та җибәрде. Сербиянка, сербиянка, сербиянка модная. Бери ложку, ешь картошку, не сиди голодная. Аннан бармак шартлатып, аягын аякка бәргәләп йөренде, тагын уртага тукталды. Сербиянка, сербиянка, сербияночка моя. Сербиянка, сербиянка, сербияночка моя. Кичә ыштаның барые, бүген ыштаның кая. Халык ду килеп көлде, шаулашты. Бөтен кешенең йөзеннән хәсрәт китеп торды. Тик бер читтә генә югары Шиһабетдин хатыны кайгылы йөз белән карап торды. Аның ире, каты күңелле, мехрибансыз, тәмсез телле Шиһабетдин Ижевск шәһәрендә корал заводында эшли. Ул аннан качкан, Можга урманында тотылган. Хәрби трибуналның хөкеме каты һәм бер төрлерәк була иде. Моның нәтиҗәсен әлегә белүче булмаса да чамалыйлар иде. Бәлки хөкем инде җиренә җиткерелгәндер, һәм хатыны инде аның нәтиҗәсен белгәндер. Көтү кайтыр алдыннан гына халык җитдиләнде. Бәйрәм тәмам. Шул вакыт гармун яңадан Галимша кулына килеп керде һәм ул башын кыйшайтып, герман көен сыздырып җибәрде. Бу җырны картлар, ирләр һәм яшүсмерләр тавышы күтәреп алды. Атландым атның биленә, киттем Герман җиренә. Герман җире яшел үлән, әллә кайтам, әллә үләм. Герман көе авылда 1946 елга кадәр яшәде. 1946 елның май-июнь айларында авылга әллә каян гына шомыртым көе килеп керде. Әле бер кемдә дә радио алгыч юк иде. Атна сайын бер атлы кайткан фронтовик егетләр су буйларында, урамнарда, болында печән чапканда күкрәк киереп гел шул көйне генә җырладылар. Өлкән яшьтәге хатыннар булай дип сөйләделәр. Без яшь чакта ярман сугышы беткәч, бу көй бер тапкыр чыгып алган иде инде. Тагын чыкты бит. Менә гаиш тамаша. Әмма герман көе дә аваз биргәләп куя иде. Бер вакыйга истә калган. Галимша белән Баязитның туганнары Рамазан, халыкта аны Рамый дип йөртәләр иде, шул көннәрдә генә Берлиннан кайтып төшкән иде. Гармунчы дисәң, гармунчы шул. Сугыш биткән көннәрдә генә кулына бер гармун төшергән. Аны тегеләй дә, болай да тартып карадылар, әмма ни чабата көен, ни герман көен уйнарга ул ярамады. Баслары, бакалары бик күп, тавышы тартканда бер төрле, эткәндә икенче төрле чыга. Шуңа күрә бу үги гармунны гел кызгылт сөяктән генә кыйылган булса да кадерләп тотучы булмады. Җәйнең яңгырлы пычрак бер төнендә Галимша, Баязит, Рамый кәефләнеп утырганнар. Әнекәш сугыштан исән кайткач, ансыз ярамый бит инде. Тимерче Нотфый буларның җырлап утырганын ишетеп, чолан ишеген каккан. Нотфый алтын куллы мастер, ләкин инде берәр җирдә килт иткән җыр, бию, гармун авазы ишетелдеме, аны тапмый калмый һәм һәр вакыт көләч йөз белән килеп кереп, "Юк, егетләр, узмыйм. Әле сезне алмага гына килдем. Җиңгәгез аш салып калды. Сезне алып кайтмасам, минем буранны очрачак ул" дип сүз башлый иде. Һәм кузгалып мәшәкатьләнгәнче Нотфыйның үзен генә түргә утырталар иде. Бу төнне дә шулай булган. Нотфый килеп кергән, шактый утырганнар,
һәм немец гармунын алып, караңгы тайгак урамга чыкканнар. Чыкканнар да урам уртасыннан герман көенә җырлап узмакчы булганнар. Ул кичне аргы якта гел ишетелгәләп торды. Атыландым атының биленә. Әмма күпме генә башламасыннар, очына чыга алмадылар. Караңгы урам уртасында болчырак изеп йөри торгач, ахыры үги гармуннан отфый алган. Ул да бераз гармунчы, ләкин гомер буе тимерчелектә авыр чүкеш тотып, тимер әвәләп аның куллары бирчәеп, мунча ташыдай катып, ярылганланып беткән иде. Шуңадыр күрәсең, ул да уйный алмаган. Лыгыр-лыгыр тартылган үги гармунның бер вакыт тавышы тынды да, караңгы урам уртасында Баязитның сүгенгәне ишетелде. Һаман русчалап Алланы телгә ала иде. Нәрсә пар, нәрсә булды дип Галимша агай да кызыксынып карады, әмма җавап тавышы ишетелмәде. Тик бераздан гына, ахыры былчырактан тора алмый ята, Нотфи тавышы ишетелде. Рамый, Баязит, гармунның яртысы кемдә? Кемдә дим? Ярты ягы Нотфида. Кәефе гадәттән тыш яхшы булганда, Нотфи үзен өченче затка куеп сөйли башлый һәм исемендәге т авазын төшереп калдыра, бәхетле авызның аны әйтеп мәшәкатьләнәсе килмиде. Үги гармун әнә шулай герман көен чыгара алмыйча дөньядан китте. Кызганыч. Безнең моңны чыгартып карарга иде аңа бер сабак. Яшьтәш бер сөйләшеп куныйк. Яшькә ул миннән 1-2 елга өлкәнрәк иде, әмма беренче тапкыр авыл урамына мөстәкыйль рәвештә чыккан көнне мин аны очраттым да, шундук дуслаштык та. Бу дуслык без мәңгегә аерылганчы 40 ел буена дәвам итте. Мин җырларга яратам, ә ул гармунчы иде. 5 яшеннән тальянкада уйнарга өйрәнде. 8-9 яшьтә вакытта без күзге коры караңгы кичләрдә олы егетләргә охшарга тырышып, тыныч урамнардан җырлап уза идек. Мәктәп оештырган концертларда мин декламация сөйлим, ә ул артистларча чыгып утырып, көмеш телле тальянында алмагачлары көен уйный иде. Аның ул гармуны 20нче елларда ат чабышында аты беренче урынны алган өчен Сабантуйда әтисенә бирелгән бүләк иде. Ул гармунны карт гармунчылар әле дә таба алмыйлар. Сөйләүләренә караганда, бу гармунны минем яшьтәшнең хатыны аерылышкан вакытта алып калган. Шәһәр сәүдә системасында эшләүче бу хатын үзенең нинди зур байлык алып калганын белмәгәндер, 5-10 тәңкәгә сорочага алып чыгып саткандыр дип уйлыйм. Ә яшьтәш табигать баласы, артист иде. 7 класстан ары укымады, әмма аның табигатында эстрада артисты, драма артисты, язучы таланты, тагын әллә ниләр бар иде. Колхоз басуында бәрәңге утыртабыз. Җир буразнасы озын, аралар үлчәнгән. Атлы сабан узып китүгә бөкрәеп бәрәңге саласың. Билләр авырта, гөл бөкрәеп йөргәч бер вакыт баш түнә, күз аллары караңгылана. Пар ат белән бәрәңге күмдереп йөрүче Шәвәли агай җир башында атларны борганда бер хәл ала, пуфылдап сулап куя, кай вакытта аның җырлаганы да ишетелә. Ул гражданнар сугышын узган, яраланып лазаретларда яткан кеше җырның төрлесен белә. Ара-тирә ишетелеп куя. Ах, город Самара, дезертирам дай свобода. Кай вакытта ул город сүзе урынына шактый куәтле бер сүз әйтә. Безнең авылда бу сүзне юлдан язып ямсыз дан алган яман хатын-кызга карата гына кулланалар. Нигә алай җырлаган ул? Соңгы заман әдәбиятында минем иң яраткан әсәрем Шукшинның Срезал дигән хикәясе.
Анда авылның bir демагогы Глеб дигән кешенең шәһәрдән кайткан укымышлыларны кәкре каенга терәтеп баруы турында языла. Бу хикәяне укыганда минем күз алдымда гел яшьтәш тора. Аның исемен кыскартып бигрәк тә хатын-кыз Рәкыйп дип йөртәләр иде. Әмма минем өчен ул гел Габдрәкыйп булды. Мин аны бер кайчан да кыскартмадым. Безнең авылда 34нче еллар тирәсендә ниндидер йомыш белән арчага барган яшь егетләр төнлә буранга очрап, Казиле искертендә кунып чирләп кайтканнар иде. Арадан берсе Әхмәт Гәрәй дигән егет шул чирләүдән каты гына ятып, култык таягына калды. 37нче еллар тирәсендә алар гаиләләре белән язылып читкә киттеләр. Сугыш башланган елның декабрь аенда әниләре кайтып төште дә, такта сугылган тәрәзәле йортларын ачты. 42нче елның язында култык таяклы Әхмәт Гәрәй дә кайтып җитте. Без малай шалайга Әхмәт Гәрәй үзен фронтта яраландым, лейтенант идем дип сөйләп ташлады. Без ышанган сыман иттек, әмма Габдрәкыйп монда бер алдау сизде. Бездән башка гына Әхмәт Гәрәй янына барып, улардан сугыш хәлләрен сорашкан. Әхмәт Гәрәй табигый инде бер нәрсә дә сөйли алмый икән. Яшьтәш исә аның саен нечкәртә сораша икән. Әхмәт Гәрәй абый, шүтеки, ничек яраландың соң? Дип үзәгенә үтә икән. Әхмәт Гәрәйгә нәрсә кыла? Мин ди бер нәрсә хәтерләмим. Без атакага кергәндә Чурный тучы булып фашист аэропланнары килде дә бомба ташладылар. Шуннан соң мин беспамять. Менә шуннан соң 42нче елның җәендә яшьтәш кичләрен безне җыя да Әхмәт Гәрәйләр капка төбенә алып китә торган булды. Барабыз, Әхмәт Гәрәй бичара култык таякларын коймага сөяп куйган да бүрәнә өстендә тәмәке тартып утыра. Барабыз, янына утырабыз, яшьтәш исә безгә күз кысып ала да сүз башлый. Әхмәт Гәрәй абый, ул сугышта да инде ничек исән калырга кирәк? Баш өстеңә снаряд төшсен әле. Әле дә исән кайткансың? Әхмәт Гәрәй тамак кыра, тирән итеп тәмәкесен суыра. Без исә тында алмыйча тыңларга әзерләнәбез. Яшьтәш активлаша. Әхмәт Гәрәй абзый, ничек булды? Курыктыңмы? Монда кайтып бу капка төпләрендә утырырмын дип уйладыңмы фронтта вакытта? Безгә күз кысып ала. Әхмәт Гәрәй түзә алмый, төпчегенә төкереп тапты да авыр сулап куя. Мин үзем малышты хәтерлим. Без атакага күтәрелдек, мин взвод командиры. Алда. Шуннан карыйм. Чурный тучы булып аэропланнар. Бер вакыт бух! И мин беспамять. Уяндым госпитальдә. Аякны весь чорна бетергәннәр. Ул елны яшьтәш безне җәй буе Әхмәт Гәрәйләр капка төбендә шуны тыңларга алып йөрде. Шукшин бу турыда менә дигән бер хикәя язар иде. 1950 елның көзендә без армиягә китәргә җыендык. Гадәт буенча китәсе егетләр октябрь бәйрәме көннәрендә сөрән сугалар, ягъни бер-берсенә җыелышып кунакка йөриләр. Сый бер табак кабартма, кыймак, сумса, сирәк кенә бәлеш һәм 2-3 чирек ачы бал. Аракыны әле өйгә кертү юк, хәер без аны эчә дә белмибез. Хәтерлим, башта без дә утырдык, аннан яшьтәш алып китте. Утырган җирдә берәр стакан тәмле ачы бал эчәбез. Ярты кабартма яки сумса ашыйбыз да, рәхмәт әйтеп чыгып китәбез. Әле тәмәке тартмыйбыз, безгә эчүдә кирәк түгел, әмма кергән җирдә безгә никрутлар, игътибар һәм өстәл өстендәге ризык нигъмәт кирәк. Йөри торгач төн җитте. Инде таралышсак та була иде, шунда гына бик нык ашыйсы килгәнне сиздек. Эх, күсәбәсе белән ит ашарга иде хәзер. Мал сойган көннәр бит. Шунда яшьтәшнең фантазиясенә юл ачылды. Безнең яшьтәшләрнең берсе әллә хаталык белән, әллә явыз ният белән колхоз ашлыгын урлауда гаепләнеп, ерак җирләргә озатылган иде. Әйдә ди яшьтәш, Биби Җамал апайлар бүген генә тана суйдылар. Кирип хәлен билик. Чүштеки яшьтәшнең әнисе бит. Караңгы төз лапастан гармунны кысып, ярым караңгы өйгә барып керәбез. Безне теге ерактагы яшьтәшебезнең абыйсы каршала. Ха, егетләр, сезмени бу? Әле җырлап узган сезмени? Армиягә китәсезмени? Һай, минем инекәш кайларда ята бит. Ул да сезнең белән шулай йөрер иде бит бәхетле булса. Ул шулай йомшады да почмак якка чыгып китте. Мыдыр-мыдыр әнисе белән сөйләшә башлады. Мич башындагы ниндидер бер савытны чайпалдырып карады, табак савыт тавышы чыгарды. Ләкин әнисе мыдырдады. Бүлмә тактасы аша бу мыдырдау безгә дә ишетелде. Кит аннан, йөрәгемне бузма, нишләп мин урамнан кергән саяк сандыракны сыйлыйм? Каян чыккан гадәт ул?
Миңа бик кыен булып китте. Бу сүзләр мине бик хакарат итте. Мин ашмыни? Тиз-тиз җыенып төз лапас астына чыгып киттем. Тик яшьтәш кенә күренмәде. Бераздан кыенсынып кына мин өйгә кердем. Яшьтәшне алып чыгып китәргә кирәк иде. Ит безнең үзебездә табак белән. Безнең әни бер сүз әйтмәячәк. Кердем, яшьтәш юк. Юк вәссәлам. Аптырап калдым. Тыңлыйм, почмак якта берәү елый. Тыңлыйм, яшьтәш. Мин тиз генә шунда кереп киттем. Керсәм күрәм, яшьтәш Бибиҗамал апаны кочаклаган да үкереп елый. Бибиҗамал апай, төнлә төшләремдә күреп уянып китәм. Габидулла минем иң якын дус иде бит. Кайларда байрам булып йөри бит. Әле менә хәл белергә кердек. Егетләр әйтә, кермик, борчымык диләр. Мин куркып калдым. 20 яшьтә исерек кеше буламыни? Бу нинди гадәтсезлек? Яшьтәшне суырып алдым да төз лапас астына алып чыктым. Син нәрсә? Адәм мәсхәрәсе. Ләкин караңгыда яшьтәшнең елмайганын тойдым. Тавышланма. Барысы да хәл ителде. 5 минуттан без өстәл өстендәге табак белән итне мактый-мактый, крәнләп сыпыртып утыра идек инде. Дөресен әйтим, бу ризык минем тамактан үтмәде. Яшьтәшнең шулай артистланып, мутлык эшләве олы яшьтәге хатыннан һәм хаталык беләнме, яшьлек тәҗрибәсезлеге беләнме рәшәткә чинәләккән Габидулладан көлү, мыскыл итү булып тоелды. Ләкин нишлисең? Яшьтәш, артист, әмма Тукай үзенең замандашы журналист һәм җырчыга әйткәнчә, плохой артист. Күпме еллар узгач, яшьтәш чирләде. Мин флоттан хезмәтне тәмамлап кайтканда, ул инде дөнья йөреп, шахтада эшләп, комбайнер, шофер булып эшләп, авылга кайткан һәм җәйнең эссе көнендә тире жилет, киез итек киеп бакчада эшли, йортта абыйсының яшь балаларын карый иде. Аңа карарга кызганыч була иде. Әле кайчан гына бит. Нибары 20 ел элек без ядрә шикелле ташбаш малайлар көзге коры төннәрдә олы егетләргә охшатып тын урамнарда гармун белән җырлап йөри идек. Безнең бала вакытта күңелгә кереп калган бер шәхес бар. Ул Ахяр, безнең авылның кияүе. Ул елына бер генә кайтып, Венский гармунын колагына кадәр күтәреп, дөньялардан югалып, бер җырлап уза иде. Су буендай бакалар, батталарда калкалар. Яшьтәш нәкъ шуның төсле уйный. Безгә ул вакытта 8 яшь. Һәм Ахяр төсле итеп җырлый иде. Ә хәзер 26 яшьлек егетнең кулында яшь бала. Абыйсы җиңгәсе баласы. Бөтен кеше эштә, ә ул бала карый. Тирбәтә, кулына ала. Мин моны карап утырам. Ә ул безнең музыкаль яшьлекне сагынып сөйли. Әнисе мал карап йөри, ара-тирә кереп мичкә утын өсти, яшьтәш исә әнисенең беренче оныгын күтәреп, вә дип көйли. Әнисе тыштан кергән арада эмоцияләргә бирелә. Сеңелем, яратам бит мин сине. Үчтеки дип, фланельгә төргән баланы түшәмгә чөеп уйный. Мин моңа сокланып карап торам, ләкин йөрәкне нидер кисеп ала. Авыру булмаса шулай, кеше баласын көйләп өйдә ятар идемени ул. Ул арада аның әнисе канәгать чырай белән карап ала. Оныгын яраталар. Һәм чиләк табак күтәреп маллар янына чыгып китә. Яшьтәш исә дыркылдап ябылган ишеккә карап ала да, чырайын тиз генә үзгәртеп мич янына килә һәм нәңнең анасын кырчаккыры дип, фланельдәге баланы 2-3 тапкыр янган мичкә таба селтәп күрсәтә. Аннан миңа карап күз кысып көлеп ала. Мин барысын да аңлыйм. Бишара, авыру булмаса егет башы белән бала карап ятар идемени ул. Аңа бит мин өйдә артык кашык түгел. Миндә хезмәт итәм дигән нәрсәне исбатлау өчен генә кирәк ул. Үчтекиләр. Ә баланы ярата үзе. Авыру булса да бераздан ул фотограф һөнәрен үзләштерде. Район газетасына фотокорреспондент булып урнашты. Күңеле түгәрәкләнде. Миннән башка бөтен кешене сүгәргә ярата иде ул. Фотография сәнгать ул. Сез аны аңламыйсыз һәм аңламаячаксыз да. Аның рәсемнәре район газетасыннан тыш Казанда чыга торган барлык газет-журналларда да басылдылар. Яшьтәш үзенә культуралы, интеллигентларча мөнәсәбәт таләп итә башлады. Авыл халкына нәрсә? Редакция машинасы белән авылга, фермага үзебезнең авыл егете Габдрәкыйп кайтып төшә. Кайттыңмыни? Диләр. Кемнәрне төшерәсең? Әйдә, безне дә төшереп чыг әле. Малай белән хатынның бер төшәсе килә. Яшьтәш моңа рәнҗи. Нишләп алай йөрсен ул? Аның бит редакциядә ниһаять партия райкомыннан алган заданиесе бар. Ул бит корреспондент. Аңламыйлар наданнар.
Яшьтәшнең редакция машинасына утырып задание белән колхоз фермасына урман буена килгәнен хәтерлим. Мин ялга кайткан җирдән фермага кергән идем. Машинадан райком инструкторы, район идарә начальнигы чыкты. Иң ахырдан беретка кигән, кара күздекле, фотоаппаратлар аскан яшьтәш күренде. Савымчылар ферма мөдире белән сөйләшү китте. Яшьтәш бик вәкар белән генә экспонометрын көйли иде. Шул вакыт савым аппаратын караучы механик, шулай ук безнең яшьтәш Нурмөхәммәд килеп чыкты. Тельняшка кигән, куллары майлы иде. Фотоаппарат аскан яшьтәш янына килде дә, авылча гына әйтеп кулын сузды. "Нихәлдә тагын гаптыр", дип кесәсеннән прибой чыгарды. Машина китәр алдыннан яшьтәш бик рәнҗүле тавыш белән миңа зарланды. "Юк инде, малай, булмаса булмый. Я инде үзен уйлап кара, нинди гаптыр булыйм инде мин аңа. Мин бит район вәкиле, мин бит сәнгать кешесе. Әйтсен ул шулай дип авылда, мин капка төбендә утырганда ялга кайткач, ә бит мин монда эштә. Юк инде, малай. Кермәсә кермә инде кешегә аң. Я инде нинди гаптыр инде мин аңа." Яшьтәш 3-4 ел эшләгәч, авыруы көчәеп пенсиягә чыкты. Безнең соңгы очрашу гел драматик булды. Берсендә мин ялга кайткач дуслар килделәр дә, "Бүген ял көне, бездә сыра бар, балык бар, әйдә, урманга барып утырыйк", диделәр. Мин үз гомеремдә бер генә тапкырда авылда яшьтәштән башка бер кем белән дә күңеләшеп утырмадым. Тамагымнан үтми иде. Шуңа күрә машинаны яшьтәшләрнең капка төбенә китереп туктаттык. Машинада яшьтәш белән бергә эшләгән редакция хезмәткәре дә бар иде. Кердек. Ишек алдында печән кабартып йөргән яшьтәшне күрдек. Өстендә телогрейка, аякларында олтанлы итек иде. Тамызык көне тырма тотып бөтнек, кырлык үләне, кура җиләге исе килеп торган урман печәнен кабартып йөргән яшьтәш ничектер картларга охшап калган иде. "Мин бара алмыйм", диде ул мөлдерәтеп миңа карап. "Менә ахири, йөрәгемне тотып кара." Мин аның йөрәгенә кулымны куеп, эсселе суыклы булдым. Ватык арба, ватык мотор. Ул баз өстенә кирип китте дә, ысланган зур балык күтәреп чыкты. "Минем өчен дә сөйләшегез. Минем өчен дә бер стакан сыра эчегез. Минем өчен дә имән төбенә ятып бер аунагыз", дип күз яшьләренә булды. Без зур газап хисләре кичереп машинага кирип утырдык. Икенче тапкыр без аның белән 71-нче елның пычрак каткак, бозлы яңгырлы ноябрь аенда очраштык. Безнең әни үлгән иде. Һәм без татар халкының гадәте буенча кеше йортында кунарга мәҗбүр идек. Чакырып килүченең исәбе-хисабы булмады, әмма мине яшьтәш алып китте. Әнисе аш әзерләгән, чәй шаулаткан, урыннар җәйгән иде. Сөйләшеп сүз бетмәде. Менә бер вакыт ятарга җыендык. Әнисе миңа урынны иң кадерле җиргә, түр яктагы йомшак диванга әзерләгән иде. Ятар алдыннан яшьтәш сабый балага әйләнде дә калды. "Әни", диде ул иңәреп. "Әни, яшьтәш белән бергә куныйк, бер сөйләшеп калыйк. Яшьтәш, бер караватка ятыйк, гомергә истә калсын." Һәм без бер караватта йокладык. Миңа 41, аңа 43 яшь иде. Ул минем кулымны үзенең ватык йөрәге өстенә куйдыртты да, балаларча мине кочаклап, төне буе сөйләшеп чыкты. Минем өчен ул бик кадерле кеше иде. Без сугыш вакытындагы авыр елларны хәтерләдек. Алар таза тормышлы, запаслы кешеләр иде. Һәм 41-нче, 42-нче елларның аш, салкын кышында күрше авылдагы мәктәпкә барышлый бер дә юл өсте булмаса да, мин аларга кагылып уза идем. Яшьтәш инде киенеп биткән, сумкасын аскан, теге йомыш, бу йомыш тапкан булып өйдә йөрәнгәләп тора. Борынны тартып мин килеп керәм. Керүемнең сәбәбен без икәү генә беләбез. Мин керүгә яшьтәш җанлана төшә. Почмак якта мич алдында әвәрә килеп йөргән әнисе белән сүз куерта. "Әни, безнең теге Мирене сарык бүген көндез бәтиләмәгәе. Бая ашарына салганда мин аның җилене тутып карадым." Шул арада кучкардан бүлмә ачкычын алып, миңа күзен кысып ул өй алдына тая. Кулына пычак тотып шыпырт кына өй алдындагы бүлмәчкә чыгып китә дә, күз ачып йомгач бер телем ипи алып кереп минем кесәгә сала. Сүзен дәвам итә. "Көндез күз колак бул инде син әни аңа", миңа тагын күз кысып ала. Аннан без 2 чакрымлы араны йөгерә атлый узабыз. Ул ипи телемен мин ничек онытыйм?
Безнең әти шулай артист иде дип искә ала яшьтәш сугышта үлгән әтисен. Мин кечкенә вакыт әледән-әле Павал тегермәненә йөрергә туры килә. Миннән олы абый бар. Ни өчендер тегермәнгә аны түгел, мине йөртәләр. Аш ашыйбыз. Әти ит бүлә. Габдракыйп улыма итнең зуррагын бирим әле. Аның тегермәнгә төшәсе бар иртәгә дип, минем алга бер кисәк ит куя. Күреп торам, итнең иң зур кисәге абыйга эләгә. Белеп торам инде, әти һәр кемнең яшенә карап бирә. Әмма нишлисең инде күз алдында зурысын бирәм дигәч, бер хәлеңдә юк, риза буласың. Иртәгесен пот ярым 2 пот арыш салынган капчык арбага куелган, каршы сүз әйтеп булмый. Мин ди яшьтәш матур сүз, тәмле сүз яратам. Күпер башының Мирзариф абыйны беләсеңме? Җәйнең матур көнендә кәеф кылып кибет баскычында сөйләшеп утыра. Андагы мөлаемлык, андагы сөйкемлелек бераз гына төшергән була. Эшләпәсен күзенә басыбрак кигән булса, бел дә тор, кәефле. Редакция эше белән узышлы янына туктыйм, исәнләшәм, кибеткә керәм. Ул минем белән сораша, якын итә. Менә бит малай, бер дә исем белән дәшми, әтине кушып сөйли. Миңа Низамов дип кенә дәшә. Әти исемен телгә ала. Минем күңел йомшый, әти искә төшә. Менә малай шунда саранланып кара инде син. Ә бит беләтеге, ул психолог. Низамов ди, зурлый. Юмартланмыйча кара син. Ул да аңлый, мин дә аңлыйм. Нишлисең? Яшьтәш белән соңгы очрашу 1972 елның яңа елын каршылаганда шәһәрдә булды. Ул врачлар якынрак дип кышын Казанда уздырасы итте. Яңа ел каршыларга 2 сәгать кала телефон шылтырады. Таныш мөлаем тавыш иде. Яшьтәш, мин сезгә килим, миңа бер ни дә кирәкми, синең янда утырсам шул җиткән. Һәм ул безнең мәҗлестә боржоми эчеп утырды. Җыелган барлык кунаклар да кунарга калдылар. Урын җир җиткерерлек түгел иде. Яшьтәш ишек янындагы элгечтән үзенең пальтосын алып килде. Җәйик шушында идәнгә. Сөйләшеп ятыйк бер диде. Без минем пальтоны җәеп, аның пальтосын бөркәнеп яттык. Мәрхүм, очрашуның соңгысы икәнен икебез дә чамалы идек. Мин еш кына архивымны актарам да хатлар дигән папканы ачам. Анда яшьтәшнең авылдан, районнан язган хатлары. Гел җылылык, гел кайгырту. Яшьтәш, социалистик Татарстанга шушы рәсемне кертеп чыга алмассыңмы? Шәйх Забировның үз кулына тапшыр, заказ иде. Анда җибәрсәм, хатлар бүлегендә озак ятар дип куркам. Кәефем әйбәт, әлегә югославский дару белән йөрәкне терәп тотып торалар. Сине сагындым. Ул үлгәч, безнең авыл ятим булып калды. Кабергә сүз тәмен белгән җыр күңелле бер замана баласы кирип ятты. Зират тагын бер гаҗәеп үзенчәлекле шәхескә баеды. Черемховада су кызыл. Насибулла картны авылда Насый дип йөртәләр. Насибулла абзыйдан бер үзлексез информация коелып тора. Ул үзе укый яза белми яңаша, әмма хәтер, сәләт. Андый сәләт белән соңгы заманда туган кеше бер дә шиксез фәннәр академиясенең член-корреспонденты булыр иде. Яшь чакта ул бәхет эзләп байтак ил җир күргән. Сибир якларында, Анжерка, Кизил, Черемхово тирәләрендә булган. Беренче бөтен дөнья сугышында Германга әсир төшкән. Барын күргәнен генә сөйли. Без малайлар ул сөйләгәндә әле көлешәбез, чөнки сөйләгән сүзнең дөрестлеген тикшереп караганыбыз юк, шомарта дип уйлыйбыз. Аны тыңлап үстек, егет булдык.
Joyi chiqqanda ondan o'zi yo'g'inda kuldik, misqil etdik, ammo ishdan gina kunlashdik. Dürüst bo'lsa, bek ko'p yer ko'rgan bit ol. Orsha turunda so'z chiqa. Zagatzirnoga oshliq iltgan yigitlar Zagatzirno bosqishidan qopchiq ko'tarib minuning qiyinligini so'ylaylar. Nasibulloh bizi bir ko'zin qisa da, ul skladlarni alla qachon endi sutib utqayag'asi bor. Stakeyevni qilar bit ol. Olarning naq shunday skladlari ola bo'g'ada, Shollida, Shistayda bor ali. Iskirgan endi ol. 40 yillardan so'ng o'qib bilam. Stakeyevlar Qozon guberniyasida oshliq bilan ish yuritganlar. Eng zo'r skladlari Olabog'a, Shistay, Orcha kabi o'rinlarda bo'lgan. Bizning avulga 8 chaqirimlar yiroqlikdagi Qozon ortining eng iri olpovuti Abdurahmon Ishmuratovning joyiga dashisi, to'q yoruv mashinasi, portigirmani ham ot zavodi bo'lgan. Nasibulloh bizi Ishmuratov boyning butun nasl-nasabin ish amallarini so'ylaydi. 40 yildan so'ng menga davlat arxivida qozonib izlanib o'tirishga to'g'ri keldi. Nasibulloh bizi so'zlari bunda dokument formasida edi. Züssin ul biridarak deb söylab ketaydi ul. Kishin qopqa tubida o'tirganda. Ul onu shunday etib qo'l harakati yasab ko'rsata, aytirsin so'z kurshi qamar tutilarning muncha ortidagi tosh uyumi turunda bor. Züssin ul 20 chaqirimlar berigarak. Arshov Berlin yo'lidan borganda Berlinga kelib jetarak unga kirasi. Onda Wüssendorf degan ovulni o'zg'ashda yo'l ayirmasi bor. Shundan tag'in unga burilib, bundan olib Vtaroy avasligina 2-brigadaning bosu turundagi indir tabag'i qadar yer borsang, Züssin ko'rinibgina tura. Biz bola vaqtda German yerin ana shulay o'zibizchagina o'lchab o'sdik. Tomsk, Krasnoyarsk, Tayshet, Irkutsk tirasindagi yo'llar, vokzallar, yilg'alar, ko'mir o'shaqlari borisida shulay o'zimizning avul uramına ko'chirilib, o'lchanib, o'rganilib bitdi. Borisida Nasiy qart ovozidan. Malay vaqtda bütün qiziqqanim il yer ko'ru. Nasibulloh bizini o'zdirib dunyo gezu ham avulga qaytib birinchi chiratda ona shoqqatir o'ydi. Bu masalada yozmish menga qarata mehribonlik bo'ldi. 1952-yilda men il yer ko'rib yo'lga qaytdim. Ul men ko'rgan vokzallar, dengiz portlari, krepostlar. Ul Riga, Kaliningrad, Vilnius, Klaypedalar. Baltikada xizmat etgan kishi bilan kimgina chingisha olar bizning avulda? Qoy tirada yurding, dedi Nasibulloh bizi kelib ko'rishgachda g'adat bo'yicha bir ko'zin qisib. Men endi yetgan yigit oshiq mig'na qopqa tubindagi skamiyaga o'tirdim va qar bilangina so'z boshladim. Libavo portunda turdik, deb tuting'angina edim. Nasibulloh bizi jonlanib ketdi. Libov, latishlarning o'zlari Lipa deb yurtalar. Libov ruscha ismi. Bo'ldim, nek bo'lmasqa. Ul narsanidir xatirina tushirishga tirishdi. Nima, tegi sabor shirkavlarini ko'rdingmi? Nikolay podshoh ibodat qilgan. 4-yilgi Yapon so'g'ishina bizning karablar shundan ketib etindi. Podshoh o'zi uzatib qola. Men tilsiz. Novikov Priboyning Tsusima romanini so'ylab bu. Nima, Königsbergda bo'ldingmi? Hozir Kaliningrad endi ul. Libovdan yiroq ul. Königsberg yonida Pilov degan kirpish krepost bor. Anda Libov bilan Pilov orasındagi Sashshi yo'lni ko'rdingmi? Pilovning uram tashlari elde shul kuyimi? Bitirkalab, qumga qadab, figuralab ishlangan kuyimi. Shashak formasi berib. Nemislar bir qarab etib bitirmaganmi shaharni? Hozir nima? Baltisk deb yurtalarmi? Men yo'lga qaytar oldindan gina flot ilm-tashilarining yorishida qatnashuv uchun Baltisk shaharida bo'lgan edim. Shundan da uram tashlari shunday. Shundan da ilik Pilava deb yurtganlar. Biz de Nasibulloh bizi Libovdan chiqib ketdik. Dengizning bek ashaki vaqti edi. Pilovga xatli tavlikka yaqin bordik. Dengiz tinish bo'lganda 12 soatlik yo'l ol. Nima? Klaypedada bo'ldingmi? Menga tinglab o'tirasigina qoldi. Сөйләшә торгач Насибулла bizi Sibir yoqlarına ketdi. Hem kinetgina qaysi shaharda suv nindi bo'luvi turында сөйләп aldı. Менә безнең bu yoq suvi Svirtlauga xatli bora. Svirtlauni chiqqach suning tami o'zgara. Alay nasharuq tugilin, hamma o'zgara. Андый suv bizning bu yoqda Ижевск tirasida da bor. No endi Черемхова borib jetsang, onda suv butunlay ikinchi. O'zi qizg'iltsimon, o'zindən temir boqir tami kela. Men ulu kishiga orqali tushmishagina yilmayib o'tirdim. Ayda söylesin indi. Biz de dünya kurduk. Su bar jirde de bir tüslü indi o.
1957 елның көзендә мине диңгез офицерлары мәктәбенә белемне күтәрергә җибәрделәр. Поездда бик узак бардым. Тышкы дөнья белән мөнәсәбәт үзелде, купедагы юлдашларны күрә алмас дәрәҗәгә җиттем. Алар да шулай, чөнки өйдән чыгып киткәнгә атна була, без әле һаман барабыз. Менә бер көнне кич ниндидер станциядә сәгатькә якын тордык. Паровозлар шыжылдады, буферлар бәрелде, күмер, су алдылар. Кузгалыр алдыннан гына мин Титанда инде кайнап чыгарга өлгергән суны эчтем һәм аптырап киттем. Судан бакыр тәме килә иде. Бу нигә булай? Дип сорадым мичтә күмер булгатып торган проводницадан. Ул күтәрелеп карамыйча гына: "Черемховыда тордык бит. Бу суны әле генә шунда алдык", диде. Алай икән. Иртәгесен иң беренче эш итеп мин стаканга су салдым һәм көн яктысында карадым. Су бераз гына кызгылт иде. Барып урнашуга авылга хат яздым. Насибулла абзыйның йөргән җире Черемховыдан уздык. Суларыннан тимер тәме килә, дидем. Бу хәбәрне әлбәттә аңа җиткергәннәр. 3 айдан соң авылга кайтып төшүем булды, күрешергә дип Насибулла абзый килеп җитте. Ни хәл? Черемхов якларында булдыңмы ни? Диде күзен кысып. Ерофей Павловичта булдыңмы? Бик зур станция. Байкалны каян уздыгыз? Өске юлданмы, аскыданмы? Анда бит хәзер яңа юл салганнар ди. Аннан соң ниме, теге станцияда булдыңмы? Ничексең әле? Теге патшага каршы чыккан офицерларны сөреп, шунда заводта эшләткәннәр. 1825 елда. Сүз Петровский завод станциясе турында бара иде. Менә шундый мәгълүматлы кеше, грамотасыз Насибулла абзый безнең авылның профессоры булып гомер кичерде. Мин Насибулла абзыйның кара кайгылы көннәрен күрдем. Башта аның хатыны Бибинур тәтә, аннан буй җиткән зәгыйфь кызлары үлде. Кеше күмгән көнне ул йортта ризык әзерләмиләр. Насибулла абзыйны ашарга алып кергәләдек. 2 тапкыр мин аңа эчемлек тәкъдим итеп карадым. Кисендә дә баш тартты. Кайгың онытылып торыр, дидем. Юк, диде ул. Яшь вакытта да авызыма алмадым. Хәзер олайгаш килешми инде. Насибулла абзый хәзер авылдан күчеп элеккеге Алпавыт Ишмуратовның җәйге утары булган җирдә лесхоз поселогында яши. Мин уйлап йөрим. Лесхоз тирәсендә аны тыңлап үскән балалар нинди бәхетле. Алар һичшиксез география, тарих факультетларына керерләр, диңгезчеләр булырлар. Насибулла абзыйдан балта остасы һөнәрен өйрәнерләр. Колхозда беренче сушилканы, беренче ашлык амбарын, беренче әвеслекләрне күршесе Галимулла белән бергәләп салганны лесхоз малайларына сөйли микән ул. Ул күргән илләр, ул кичергән гыйбрәтле хәлләр аның күңелендә әрәм булып ятмыймы? Ятмыймы? Аның тирәсендәге малайлар Черемховның кайда икәнен чамалыйлармы, һәм анда суның ни өчен кызыл булуы турында аз гына булса да уйлап карыйлармы? Повестьның бу өлешен мин язучыларның Пицундадагы иҗат йортында рәткә салып утырдым. Иҗат йортыннан кайткач та авылда Насибулла абзыйны очраттым. Туган нигезенә кунак булып килгән. Күрештек, хәл-әхвал сораштык. Әле сәламәтлеге әйбәт, тик бер күзе генә начар күрә икән. Авылга ям кергән, урамнар шатланган кебек. Үзең ни хәлдәсең, дип сорый Насибулла абзый, үз хәлен кыскача сөйләп бетергәч. Ярый дим. Менә әле 3нче көн генә Кавказдан кайттым. Хәзер бераз авылда тормакчы булам. Насибулла абзыйның бер күзе кысылды. Ниме? Кавказның кай тирәсендә? Син белмисеңдер инде аны, Насибулла абзый. Синең ул якларда булганың юк бит. Юк шул. Дөньяны күп күрдем, но ләкин Кавказ якларына барып чыга алмадым. Мен шул Гагара дигән каладан бераз гына көн яктарак булдым инде. Анда безнең эшләү өчен, ял итү өчен зур бер йортыбыз бар. Язган сызган кешенең дип. Насибулла абзый тилгән күзләгән үрдәк кебек күзен кысып башын кыйгайтты. Алайса син Колхидада булгансың инде? Әйе, син аны каян беләсең? Каян дип, беләм булай. Аларның анда Пицундамы ниме бер үзәнлеге бар бит. Теге заманнарда әле җиргә Коръән ингәнче, диңгез кичеп анда грек дигән халык килеп йөргән. Менә шул турыда грекларда әллә ничә калын китап бар ди. Үзләре гел утрауда яши ди. Мин авызны ачтым да калдым. 12нче елда, ди Насибулла абзый, минем белән бергә бер Абхаз егет эшләде. Анжирка шахтасында, Баграт исемле. Шул сөйли торган иде. Анда бер нарат бар ди. Галимнәр шуның яшен белә алмыйлар ди. Әллә ничә тапкыр Америка, Япония галимнәре килеп тикшереп караган ди. Юанлыгы 8 кулач дип сөйли иде Баграт. Пицундада мин яшәгән бүлмәдән нәкъ 2 чакрым ераклыкта теге
нарат тора. Көзгө кишләр. Чәчәкләр яз көне, күке җәйдә. Ә көз көне тулы ай, салкын чиста кар, кышын. Доген. 13-нче гасыр япон шагыйре. Шагыйрьләр язгы иртәләр, җәйге зәңгәр кичләр турында язарга яраталар. Һәр кемнең үз вакыты, үз мәхәббәте була. Миңа нигәдер көз кадерлерәк. Мин көз көне үләрмен кебек. Авыл көзе. Сугыштан соңгы, әле генә киерелеп сулыш алырга җыенган авылның хәлле көзе. Көндез генә ашауга караңгы төшә башлый. Нигез салырга, тәрәзәләрне карарга, абзар кураны рәхимсез кышка әзерләргә кирәк. Колхоз басуында инде эш төгәлләнгән, игеннәр амбарга, бәрәңгеләр базга кергән. Озын тыныч кыш вәгъдә итеп, гел караңгыга таба акрын гына җир шары әйләнә. Авылда бу вакытта мал-туарны арыш уҗымына чыгаралар. Каткак, кар-боз бөртекләреннән бизәлгән яшел уҗым басуында инде карынында бозау үсеп килгән бәхетле, хәсрәтсез сыерлар йөри. Әлегә сөт мул, ә уҗым катыгы моның нәрсә икәнен авыл халкы гына белә. Абзар артларында киртәдән үрәчәләп әүннәр куелган, анда эт ишәгесе, билчән катыш бәрәңге сабагы җилли. Вакытында киптереп пешәнлеккә кертсәң, киң авызлы бер катлы сыерларга, юш танаулы ахмак сарыкларга менә дигән зур сый инде ул. Ара-тирә абзар артларында хатын-кыз кайнаша. Кулларында әле зур ак табак, әле ак сөлге, әле комган. Кемдер мал түшкәсен абзарга сөялгән киштәгә күтәртә. Хатын-кыз кайнар су сөлге белән мәшкилә, мал суючының пычагын, кулын гел юып торалар. Абзар өстеннән чиек килеп шәүкәләр очып китә. Миләш ботагында иләмсез зур койрыгына ышанып сайыскан тирбәлә. Ала каргалар киртә казыгының башында утыра. Бераздан табак-табак ит май күтәреп хатын-кыз өйгә юл ала. Ират үткен озын пычакны абзар баганасына кадап, утын әрдәнәсенә сөялеп утыра һәм уч төбен тәмәке уты белән җылыта-җылыта әңгәмә кыздыра. Илдә иминлек, туклык, хөрлек. Менә без исән, менә без өйдә, менә безнең тамак тук. Морҗадан сыйык төтен күтәрелә. Ул арада хуҗа хатын бавыр кыздырган, ә казанда ит кайный. Кичен яшьләр клубка җыелган. Өлкәннәр инде мал туарга күз салып кереп йокыга яткач, абзар артына өйдән чыгарып су түккән урынга авыл этләре килә. Күп түгел, берәү я икәү. Авыл этләре. Авыл кешеләре кебек гади, эчкерсез, бер катлы этләр. Тапкан сөякне алар шунда ук ятып, алгы тәпиләре белән тотып үзара мырлаша сөйләшә тәмләп кимерәләр, чыкырдаталар. Безнең авылда этләр барысы да бер төрле, очлы авызлы, күз өсләрендә ак яки кара сызыклы чиста тырнаклы була иде. Очлы борынлы бу этләр океан артыннан Германиядән чыккан әллә ниткән нәселле доглар, доберман, пинчер, овчаркалардан үзләренең бер катлылыгы, мөлаем карашлары һәм җиргә ятып, ике кулларына тотып тәмләп сөяк кимерә белүләре белән аерылып торалар иде. Эт тә матур була ала. Соңгы елларда тамак туйгач без авылны шәһәрләштерү турында мавыгып сөйләштек. Сөйләшүгә катнашканнарның күпчелеге кызганычка каршы авылны шәһәр итеп күрергә хыялланды. Бу хыялга тотынучылар булды. Авыл халкы терлек туар асырамаска, хәтта бәрәңге, яшелчә утыртмаска өйрәнде. Акча күп, сумка тотып башта авыл кибетенә, аннан машинага утырып шәһәр кибетенә юнәлде.
Теге абзар артында сөяк көтеп ята торган очлы авызлы мәхлук этләр дә акрынлап кимеде, чөнки абзар артына сөяк чыкмый башлады. Ала каргалар, сайысканнар да андый авылның бакча киртәсенә, абзар түбәсенә кунмый башлады. Тамак туйгач без бүтән бер нәрсә дә калмагандай үзебез туып үскән авылны ничек мөмкин шулай тизрәк бетерү турында сүз куерттык. Тук кеше кызык бит ул. Авыл тормышы үзенең поэтикасын югалту куркынычы алдына килеп басты. Трактор дөбердәтеп барысын да эшли, тиз эшли, газапсыз сытып җимереп эшли. Трактористка да тиз кирәк, хуҗага да эш бетте, тиз генә бер ярты, тиз генә бер консерва. Раз-раз трактор эшләп тора, авызга бер сигарет һәм вәссәлам. Goodbye. Тагын эшегез чыкса, пожалуйста. Кайтым тизрәк, бүген Рубин белән Динамо уйный. Юк, алай ярамый. Алай түгел иде игенче. Крестьян көзен эш беткәч үз хуҗалыгында мал-туар белән кайнаша. Кышлык ит әзерли. Менә монысы үзебезгә, монысы шәһәрдә урнашып калган балаларга, монысы базарда сату өчен. Бу турыда уйлана, исәп корыла. Көз, авыл көзе. Тын, коры. Ара тирәгенә соңарган сары яфрак, кыштырдап агач ботакларына бәрелә сугыла төшә. Ул инде бузланып авырайган. Крестьян әле генә зур эш эшләде. Сыермы, танамы, бузаумы суйды. Хатын-кыз инде түшкәне, эч башны урнаштырды, тире киерелеп инде киштәгә эленде. Крестьян аркасын утын әрдәнәсенә терәп, күршесе белән бергә тәмле әңгәмәгә тотынды. Тәмәке кабызды. Әрдәнә янындагы сөйләшүләр. Әрдәнәдән хуш ис бәреп тора. Юкә утыны булса, будай кабартмасы исе, шыршынарат булса, затлы эскәпидәр, имән булса, шикләү хәлвәсе, зирек булса, хикмәтле буяу, кайын булса, башны әйләндерерлек сумала дегет исе. Әрдәнә сулый, тынала. Моны крестьян гына сизә. Ноябрьнең салкынча бер кичендә, салкын җиргә чүгәләп, тәмле әңгәмә корганда, крестьян сизә. Әрдәнәдә җәйге җылы бар. Анда эссе аланның кайын җиләкләре, моңсу сентябрьнең тупырсык гөмбәләре, кояшлы кыска октябрь көненең балан миләш исләре бар. Әрдәнәгә терәлеп утырып сөйләшкән сүздән дә тәмлерәк әңгәмәне белмим мин. Әмма крестьян лапасының матурлыгы анда гына түгел. Игенче лапасының ишендә бик күп кеше белми торган бер закончалык бар. Әле генә синең бурыныңа әрдәнәдәге юкә утыны исе бәрде. Ул синең башыңны әйләндерде, синдә рәхәт, матур уйлар тууга сәбәп булды, тик бер секундка гына. Шул вакытта сиңа кинәт кенә җиләкле печән исе килеп бәрелә, тагын баш әйләнеп китә. Монысы печәнлектән өстән. Лапас астында исләр әнә шулай секундлап, минутлап көрәшәләр. Бу көрәш лапас астына яз исе килеп кергәнче, лапас кырыенда куе чәй төсле ахак бозлар асылынганчы дәвам итә. Аннан дөньяда яз яши башлый. Көзге ризыклар үзе бер матурлык. Безнең авылда көзен хатын-кыз пешеренергә бик ярата иде. Көзге ризыклардан шалкан, чөгендер пәрәмәчләре, кыстыбый, төйелгән киндер орлыгыннан мәңгегә югалган да инде тарихка китеп калдылар. Буларны киләчәк буыннар эзләп табармы, аларны пешерерме? Киндер орлыгы кушып төйелгән чөгендер пәрәмәче пешерерме безнең балалар? Әниләре иртән турышка казан төбеннән алып кайнар шалкан суы эчертерме балаларга? Кишер, кәбестә бөккәннәре пешереп көзге матурлыкны, байлыкны мәңге хәтердә калдырырмы? Киндер орлыгы төю. Тук. Әни бөкрәя төшеп киледә 1 сәгать, 2 сәгать, 3 сәгать төя. Арый, йончый. Бираздан моңа мин дә катышып китәм. Төя торгач киндер орлыгы хәлвә сыман бер массага әйләнә. Киле тирәсендә бала-чага шул чакта җыела. Аннан ул көнне мичкә ягыла, һәм затлы киндер мае исе морҗадан күтәрелеп авылга тарала. Бел дә тор, кыстыбый пешерәләр. Көзен аяз кичләрдә ай моңсу була. Сентябрь ахырында микән ай кып-кызыл табак булып кичен күтәрелә, күтәрелгән саен яктыра, яшкелтләнә бара. Агачлар яфрак куйганда кичләрен җил чыгып дулап, каралты саен бәйләнеп йөри. Агачлы хуҗалыкларда закарак туктап кала, көз сагышлы да, моңлы да.
Авыл көзе миңа һәр вакыт нәрсәдәндер, кемнәндер аерылу, мәңгегә аерылу турында тукып тора иде. Һәм мин көзге кичләрдә булган очрашуларны зур хәвеф белән генә кабул итеп яшәдем. Хәрби хезмәткә киткәндә дә шулай булды. Вәгъдәләшеп зур сүзләр бирешкән бер кызым да юк иде. Ул елларда сугыштан соң яшькә бездән зуррак кызлар шактый күп булып буылып калганнар иде. Ул арада безнең яшьтәшләр сафка басты. Шул арада бездән яшьрәк кызлар аларның барысында кысрыклый башлады, әмма кызлар акыллы. Ул чорда һәр егет армиягә барасы заман солдат хезмәтен узып, эшен бетереп кайтмаганнарны әле егет малай дип сөйләшәләр. Һәм алар белән танышып, йөришкәндә дә булай гына, юрамалый гына йөргән сыман тоелалар иде. Авыр сулап, «Хей, әле синең кайларда йөреп кайтасың бар» дип сүзне түгәрәкләп кенә куялар иде. Военкоматтан чәчне кыркып кайтаргач, кызларга күренергә уялып йөрдем. Кепканы бер дә салмадым инде. Шул көннәрдә генә район үзәгенә эшкә килгән бер кыз белән танышкан идем. Минем дә кеше төсле вәгъдәләр бирешәсе, адреслар алышасы. Ниһаять, колхозчы крестьян егетләре кебек армиягә киткәндә истәлек кулъяулык аласым килгәндер дип уйлыйм хәзер. Зоя минем кырган башны бөтенләй күрмәде дә. Чөнки без аның белән кич кенә очраша идек. Менә бер көнне авыл советы секретаре мәктәпкә кош теледәй бер кәгазь тотып керде. Тәнәфес вакыты иде. Мин аның артыннан укытучылар бүлмәсенә кирип барганда ук аңладым. Бу повестка миңа. Ирләрчә булырга тырышып, тавышны калынайткан булып, "Ничәсенә?" дидем. Үзем дулкынланам, шуны кеше белмәсә ярар иде дип, стенадагы шүрлеккә озак-озак класс журналы куеп маташкан булам. 3 октябрьгә, иртән 8-гә, диде секретарь кыз. Мин горур, бәхетле, ләкин моңсу тойгыларга чумдым. Шул тәнәфестә үк ишек алдына П хәрефе ясап укучыларны тезделәр. Хәзер хәтерләп бетерә алмыйм, шулай да гадәттән тыш купшы реч сөйләп ташладым бугай. Ватан чикләрен сакларга, сезнең тыныч йокыгызны тәэмин итәргә, газиз туфрагыбызны капиталистлардан, милитаристлардан актык тамчы канга кадәр сакларга фәлән төгән дип битердем. Балалар бит, чын күңелдән тыңлыйлар. Хәер, мин дә чын күңелдән сөйлим, тик бер генә фальш җибәрдем. Тыныч күгебезне сакларга дип үк ышкындырдым бугай. Күк мәсьәләсендә миннән юк инде. Үз гомеремдә үз өебезнең түбәсенә дә менә алмадым. Биеклектән әле дә куркам. Ленинградның мәшһүр опера театрында урынның балконга туры килгәч кызык хәләттә булдым. Тәнәфес җиткәч бөтен кеше кузгалып чыгып бара, миңа да чыгарга кирәк, әмма нәрсәдер комачаулый. Кузгала алмый, байтак азаплангач кына аңыштым. Мин кулларым белән балконның тимеренә чытырдап ябышканмын да, шуннан ычкына алмый утырам икән. Шулай хушлаштым. Әле дә күз алдымда. Үзем җитәкчесе булган 5 А классыннан бер кыз линейкада басып торып минем шәп речне тыңлаганда бер үзлексез елады. Кичен мин егетлек бәхете ташып торган бер халәттә Зоя белән очраштым. Ул кичне шомлы җил, ул кичтәге түгәрәк зур кызыл ай. Ул ай җилгә ачулангандай газапланып, район үзәге артындагы тимер юл куаклары өстенә күтәрелде дә безгә озак карап торды. Коры җылы җил урамдагы әле бер агачка, әле икенчесенә бәйләнеп шабыр-шабыр яфрак коя иде. Мәрхәмәтле җил, мәрхәмәтле ай. Иртәгә бу вакытта инде поездларга утырып, кайларга таба юл тотармын мин. Бу ай иртәгә дә шулай моңсу булып, шулай озаклап күтәрелерме? Тәртипсез кыска җилгә агачлар иңрәп ала иде. Алар әйтерсең минем яшь йөрәктә кайнаган куәтле, шулай ук тәртипсез хисләрне йолкып алган сыман җилгә дулыйлар, рәнҗиләр иде. Зоя шунда мине бер үзлексез үпте. Мин әллә нинди вәгъдәләр бирдем сыман, хатлар, телеграммалар, тагын әллә ниләр. Зоя кайнар битләрен минем яңака куйды да гел мине үпте, бер сүз дә әйтмәде. Яшькә ул миннән 1-2 елга өлкәнрәк иде кебек. Зур кызыл ай, шомлы җил, иңрәгән карт усаклар, каеннар. Зояның төс тәме килгән битләре, йомшак чәчләре бантик куеп бизәлгән гади сукно эшләпәсе. Без газап белән аерылыштык. Авыр, шомлы. 10-15 көннән мин аңа хисләр тулы хат яздым. Балтик буйларыннан матросларча кайнар сәлам.
Әле гомуми казармаларда гел утын кисәбез, шүп түгәбез, бәрәңге арчыйбыз. Диңгез түгел, әле инеш тә күргән юк. Ләкин мин шунда үзебезнең 5 елдан гына кавыша алачагыбызны әйтеп ташладым. Ай тулганда Зоядан җавап хаты килде. Ул хатны мин укымыйча 2-3 сәгать йөрдем. Укысам, гомеремнең бер кызыгы да калмас кебек иде. Бу рәхәтне тагы да сузасым килде. Ләкин язмыш миңа сюрприз әзерләгән икән. Зоя миңа караганда айыграк булып чыкты. Хатыңны алдым. 5 ел бик узак бит ул. Син кайтканда беләсеңме миңа ничә яшь була? Бу язышу бик мәгънәсез булачак. Туктатыйк. Миңа бик авыр булды. Күз алларым караңгыланып йөрде. Зояга мин бик рәнҗидем. Тагын теге шомлы кич, зур кызыл ай, иңрәгән агачлар искә төште. Мин нәрсәнедер югалттым. Ниндидер зарар килде минем рухи дөньяма. 2 ел узып ялга кайткач, җәен мин нәкъ шул урамнарда йөрдем. Кичләрен нәкъ шул агачлар төбендә булдым. Тик җәйге кичләрне мин яратып бетермим, алар алдакчы булалар. Минем өчен җилле көзге кич, иңрәгән агачлар, газап белән күтәрелгән кызыл ай кадерлерәк, якынрак. Көзге кич нәкъ Зоя кебек, алдамый. Ахырдан мине байтак кеше алдады, көлде, мыскыл итте. Аның сайын Зояга рәхмәтем артагына барды. Мин аңа әле дә бәхет теләп яшим, тик кайда икәнен генә белмим. Зоя, син кайда хәзер? Син бәхетлеме? Синең гүзәллегең һәм акылыңның кадерен беләләрме бу дөньяда? Теге көзге кичне син хәтерләмисеңдер инде. Синең өчен аның кадере дә юктыр. Әмма мин аны, ул кичне оныта алмыйм. Яшь күңелнең бик сизгер, бик нечкә, хәтәр тәэсирчән чагы иде ул. Мин сиңа гел бәхет теләп яшим. Көзге кыска көн төш вакыты узуга караңгылана башлый. Киртә казыкларында йомрыланып өлкән яшьтәге каргалар утырып тора. Яшь җилбәзәкләре чыр-быр килеп миләш башында этешә-төртешә соңгы миләшне ашыйлар. Урамда таза аты арбасы белән тире җыючы килеп туктый. Колхоз басуында сузылып яткан салам искертләре томан сеңдерә-сеңдерә дөньяга салат исе тарата. Ул искерт араларында куышып, искерт өстеннән мәтәче атып малайлар уйный. Килер бер вакыт телевидениедан хоккей, футбол белән бер рәттән авыл малайларының көзге кыска көндә искерттә мәтәлче атып уйнаганнарын күрсәтерләр. Әгәр безнең буын кешеләре моңарчы таза сау поликлиникасы санаторийсыз яшәгәннәр икән, моның белән аларның күбесе әнә шул томанлы моңсу басулардагы искерттә уйнауга бурычлы. Көзен йокымсырап басып торган атлар, уйга талган сыман көйшәп торган сыерлар. Җиргә тын гына караңгылык иңә. Тирлек туар озын ризыклы рәхәт төнгә әзерләнә. Абзар курада кәефсез җаны ясә тик ана казгына. Аның бичара күзләре кызарган. Кичә генә үткен пычак тоткан күршесе Миңлегали аның ире ак канатлы, алсу тәпиле балаларын абзар артына алып барган, ә балалар аннан кайтмаганнар. Кичен бу йортта тальян тавышы ишетелгән. Кызлар чыркылдашкан, ишектән пар бәргән, абзар артында озын авызлы этләрне куркытып кемдер йөргән. Каз йолкучы кызлар төн уртасында гына өй алдында суынырга чыгарган бәлешнең юк булганын сизәрләр. Егетләр эше бу. Начар гадәтле, тәрбиясез егетләр эше бу. Авылда монысы да бар. Мин хәрби хезмәткә күз китеп, күз кайттым. Агачларга бәс утырган, кат-как, топелләр ак инҗигә бизәлгән, җирдә әле кар азмас гына. Тыптын кыска көннәр, тыптын озын кичләр. Бер атна эчендә авылга 3-4 егет кайттык. Киләбез клубка. Бер читкә барып, горур кыяфәт белән утырабыз. Без югында күпме малай-шалай егет булып йөргән. Әллә ниткән пыштык кына кызлар түгәрәк уенга кереп шулар белән җырлап йөргән булалар. Дөньяда без шәп бит, без. Әй, сез нигә бөтенегездә җыелып безнең каршыга килеп басмыйсыз да, нигә бу уенны башларга, гомумән клубка керергә, кич чыгарга, бу дөньяда яшәргә бездән рөхсәт сорамыйсыз? Кара син аларны. Ахыры без шулай уйлана идек. Аннан кайтышлый ишек яныннан узып барганда гына күзең төшкән кызның беләгеннән погоннардан файдаланып кыю гына тотып аласың.
Яшь егетләр синең бәхеткә кызыгып карап кала. Урамга чыккачта, теге вакытлардагы кебек сүз таба алмыйча, кайнар дулкын өстендә йөзмисең һәм дежур сораулар бирмисең. Яшь вакытта кинодан чыккач, беренче дежур сорау: "Я ошадымы?" дигән буласың. Кино булмаса, һава хәленә тукталасың. Суыткан икән яки тагын ява башлаган икән. Хәзер нәрсә? Хәзер синең һәр сүзең алтын бәясе. Чөнки сиңа инде әле синең кайларда йөреп кайтасың бар" дип скептикларча мөнәсәбәт юк. Син инде өметле кеше. Вдруг син кайткан хутта әйдә загыска дип ышкындырырсың. Синең яшьтә бит инде егетләр шаярып сөйләшмиләр. Син инде җитди кеше. Гөлт итеп зажигалкадан папиросыңа ут кабызасың да, тамак төбе белән генә ирләрчә сөйләшеп барасың. Сөйләшеп дип инде син генә сөйлисең. Кыз бала нәрсә сөйләсен ул? Менә без Калининград вокзалында чакта, менә без 3 малай Мәскәүнең Казан вокзалында билет компостировать итәргә торабыз. Синең сөйләмеңдә компостер, вокзал, комендант, сутка, сутки тәүлек, патруль, аттестат, требование дигән хәрби командировка терминнары ни кадәр күбрәк булса, кыз өчен шул кадәр серле, шул кадәр син шәп. Шәп буласы килә. Ир затының гомер буе шәп буласы килә. Шул омтылышы булмаган кешеләрне ни өчендер яратып бетермим. Шәп булырлык та. Безнең авыл коры авыл. Бездә чишмә, инеш, бездә маймыш, этли балык вәссәлам. Син ерак диңгездән кайтасың. Авылның тарихында син беренче Тельняшкадан, Кара бушлат, Бескозыркадан. Ул мин сиңа әйтим ленталар. Ул мин сиңа әйтим. Хәер, бу эрелек шушма төшенчә. Диңгез портына таба сузылган тимер юлның вокзалында син матрос. Синдәйләр монда мури. Утырасың, китәсең материкка таба. Аркада ленталар җилферди. Материктагы зур шәһәрнең вокзалы. Монда синдәйләр аралаша. Соры шинельле солдатлар, офицерлар, һава көчләре, десант, танк, элемтә, эчке эшләр, чик буе гаскәрләре малайлары. Китәсең алга таба, башкала. Гражданскийлар күбәя, синең дәрәҗә арта бара. Лентаның берсе аркада, икенчесе алда. Башкаладан үз шәһәреңә таба баручы поездга утырасың. Вагонда ленталы син бер үзең. Син инде матрос кына түгел, син инде диңгез бүресе. Син монда кап 3, кап 2. Кайтып төшәсең Казанга, вокзалга син кап 1. Инде үзеңнең шишмәле, маймышлы, этли балыклы авылыңа кайтып төшкәндә син контр-адмирал. Шуннан да ким түгел. Бүтән кеше сиңа карый. Дөньяда син генә бар. Бүтән бер кеше дә юк. Әмма чираттагы ялдан хәрби хезмәткә кире кайтканда нәкъ шул ук излеклелек белән контр-адмиралдан матроска кадәр төшәсе була. Анысы авыр. Бүтәнләй демобилизация белән кайтканда исә теге кире процессны узмыйча бөек булып каласың. Бәхет шунда. Көзге кичләрдә без әнә шулай инҗебәс каплаган агачларга карап, капка төпләрендә контр-адмирал булып кызлар белән торгаладык. Шинельләр каптырмаларыннан ышкына иде, һәм без озата кайткан кызлар бер дә кыстатып тормыйча, ул шинель эченә кереп без мактаганны тыңлыйлар иде. Без шәп йөрдек. Күрәсең, ул кичләр мәңгелек булып хәтердә калган. Егет кешеләрдәге бераз гына мактанчыклыкны әле дә гафу итәм. Гафу итәм генә түгел, кызыгып, көнләшеп куям. Ул елның ноябрендә атналар буе авыл өстендә чиста зур яшел ай торды. Андый тулы айлы, бәсле көзге тын кичләрне мин башкача күрмәдем кебек. Югалган утлар.
Bizning авылга дөньяның 4 ягыннан нәкъ 7 юл кайтып керә. Һәр 7 юлдан кайтканда авыл минем туган йортым 7 төрле булып күренә. Урманнан төньяктан кайтканда туган йортның тәрәзәсез ягы түбә кыегындагы мөрҗә башы күзгә ташлана. Йортның ул ягы нигәдер миңа һәр вакыт моң белән карый. Бигрәк тә көзге яңгырларда кыеклап сипкән яңгыр тәрәзәсез төньяк стенаны урын-турын чылатып куйган булса, йорт моңлы була. Андый чакта миңа ул йылы кебек тоела. Масра юлына кайтканда исә, йорт зур 2 тәрәзәсе ак челтәрле наличниклары белән елмаеп тора. Кайтып килешмени? Безне сагынып кайтасыңмыни? Чит җирләрдә йөреп йончыдыңмы? Әйттек без сиңа, безне ташлама дидек. Ак тәрәзәләр әнә шулай елмаеп, акыл чәчеп мине каршы ала. Көньяктан кисмәс болыныннан кайтканда, капка төбенә килеп җиткәнче, йортны 4 топольнең куе яфраклары каплап тора. Рәшәткә капкасын ачканда гына мин йортның түрендәге 65 яшьләр чамасындагы куе акация куакларын һәм ачылып мине көтеп торган чолан ишеген күрәм. Мин кайтканны көтеп ул чолан ишегендә карт әни басып тора. Иде. Төнлә кайтканда исә авылдан иң беренче булып Сафый абзыйлар уты күренә. Бу инде томанлы диңгездәге карап өчен маяк уты сыман. Адашканнар, туңганнарның җаннарына өмет ургылдырып шатландыра торган утлар. Тау башы Сафыйлар уты гомергә төнге маяк булды. Әмма авылга якынлашкач, шуннан ерак түгел генә тагын 3 ут күренә. Кышын ул утлар саран гына җемелдәп торалар. Мин беләм, яфрагын куйган акация чыбыклары шулай селкенеп ул утларны җемелдәтәләр. Бу безнең йортның түрдәге 3 тәрәзәсе. Карт ана йокламый. Кышкы салкын төндә ул картларда гына була торган йөрәк белән 10 чакрым ераклыкта буранлы кырдан узган Казан-Киров поездын сизә. Менә ул поезд урманга кирип китте. Менә аның тавышы тоныкланды. Менә ананың төпчек улы карлы туган җиргә аяк басты. Карт ана ятагыннан тора, сәгатьне карый. Ашны җылытырга әле иртәрәк, чөнки станциядән авылга кадәр араны җәяүләп узу өчен 2 сәгать вакыт кирәк. Карт ана түшәгенә барып ята. Әле йоклап алырга мөмкин дип үзен ышандырырга тырыша һәм йоклап алган сыман итә. Ләкин бераздан ул сискәнеп уяна. Яшьләрчә җитезлек белән өстәл янына килә һәм унлы лампаның филтәсен күтәрә төшә. Улына күренсен утлар. Буранлы төндә адашмасын. Мин сеңлем үлгәч, гаиләдә төпчек бала булып калдым. Авыр шартларда, авыр елларда туганлыктан ахырысы, әни мине башка балаларына караганда күбрәк ярата, күбрәк якын итә иде. Һәр хәлдә миңа шулай тоела иде. Сәкегә тезелеп чәй эчкәндә мин самавыр артына әни куластанарак урнашам. Кеше кара күрмәгәндә әни миңа шыбырт кына чәйгә дигән сөтне каптыра, ләкин моны апалар күреп ала һәм һәр вакыт төпчек малаеңны иркәлисең дип тавыш чыгара иде. Сөт безнең өйдә бик кыйммәтле ризык иде. Чөнки 110 хуҗалыклы авылда бер безнең генә сыер юк һәм бер без генә сыерсыз дигән кимсетүле исем астында яшәргә дучар ителгән идек. Әле дә хәтерлим. Урамда малайлар белән сугышканда, йодрык белән биргәләшеп алгач миңа иң каты һәм хәлиткеч ударны булай ясыйлар иде. Фәлән итим, сыерыгыз да юк бит соң сезнең. Синең белән авыз чайкап торырга. Безнең хуҗалык 1929 елның көзендә мин туган көннәрдә генә тармар китерелгән. Һәм без тормыш дулкыннарына тапшырылган йомышканы хәтерләтә торган бер хәлдә идек. 1962 елда диссертация язам дип дәртләнеп йөргән көннәрнең берсендә мин архив документлары арасында бер кәгазь очраттым. Арча кантонындагы кайбер перегибчиклар кызып китеп фәлән җирдә фәләнне эшләп ташлаганнар, шуның белән бик начар эшләгәннәр дип язылган иде ул кәгазьдә. Һәм мин шунда үзебезнең фамилияны күреп тынсыз калдым. Эш менә булай булган. 20нче елларда әнинең балалары ишәйгәч, хуҗалык эшендә булышырсың дип ярым ятимә бер кызны ара-тирә чакыргалап бала каратканнар. Әти аның өстен башын кайгырткан, әлбәттә тамагын туйдырганнар. Авылда ара ашханәсе эшләгән, Американың ярдәм администрациясе.
21 елгы ачлык фаҗигасеннән кешеләрне алып калу максатында халыкка аш, ипи, банкалы баллы сөт бирелгән. Әти шул ашханәнең мөдире булган. Аның төзегән калькуляцияләре әле дә саклана. Шул ашханә исемлегенә кемне кертү-кертмәү авылның ярлылар вәкиле Бүре Әсқи һәм ашханә мөдире әти кулында булган. Әтинең шул чордагы ярдәмен искә алучылар әле дә бар. Фронтовик Вагиз Нурисламов, күрше Хәдичәттинең улы, әле дә сөйли. Шул исемлеккә бездә 2 малай бер кыздан берне генә керткән булганнар. Синең атаң җыенда әйткән, җәмәгать дигән, буларның әтиләре империалистик сугышта үлеп калды. Бер тол хатында 3 бала. Бу балаларның берсен ашатып, икенчесен ризыксыз калдырсак, кайсыгызның тамагыннан аш үтәр? Вагиз, Шамил, Гатикә әнә шулай исән калганнар. Инде килеп әти башка ятимнәрне дә кайгырткан. Шул исәптән әнигә бала карарга, су китерергә булышкан кызны да ашау исемлегенә керткән. Әмма 1929 елда авылда коллективизация башланып, әти иң беренче булып колхозга гариза язгач, үзенең колхозга зур умарталык корып, бал белән күп доход китерәчәген белдергәч, канткомнан килгән вәкил, яллы хезмәт кулланмадыңмы дип сораган. Соң теге бала караган кыз чакыртканнар теге кызны. Хәер, инде хатынны, ул инде кияүгә чыккан. Әйе дигән яшь хатын шатылдатып, мин буларда бала карадым. Үс башымны кайгыртудан тыш жалунҗа бирмәделәр. Шуннан 7 балалы безнең гаиләне аларның кичкенә йортына, аларны безнең зур йортка күчерәләр. Сыерны, мунчаны тагын әллә ниләрне кайырып саталар. Авыл халкы берәр атнадан соң айный. Ни өчен? Нигә булай? Зур ат чанасына баулар тагып, йөзләгән кеше урам тутырып килә дә, әнине өстерәп, балаларны төртеп теге кичкенә өйдән чыгаралар, һәм бөтенесе җигелеп безне үз өебезгә тартып кайтаралар. Әнинең алдында юрганга төргән 10 көнлек бер бөтерчек була. Ул мин икәнмен. Әти үҗәтләнеп теге кичкенә өйдә кала, әмма бала караган теге кыз кияүе белән кайтып төшкәч, чыгып китә. Архив документларында мин әнә шушы перегиб турында укып, өнсез тынсыз калып утырдым. Тормыш әллә нинди, рәхимсез дийекме, әллә бөек педагогмы? Әни бик кырыс һәм тәвәккәл иде. Кырыс һәм нечкә, җәрәхәтле күңелле иде. Хәтерлим, авыр ел, кытлык ел. Мин әтисез. Безгә айруча авыр. Мәктәптә озын тәнәфес булуга, бөтен бала-чага автоматтан атылганда өенә йөгерә. Ул вакытта хәзерге кебек алып килеп ашау юк иде. Кайтып ашыйсың, тагын торып йөгерәсең. Бер тәнәфестә мин дә йөгереп өйгә кайттым. Хәер, кайттым дип, мәктәп белән безнең арада коймагына. Өйгә кердем. Өйдә 2 апа, ишек янына бастым. Белеп торам, ашарга берни дә юк. Мин ишек яңагына сөялдем, тик торам. Күрше-тирә малайларның инде тамак ялгап килгәннәр, мәктәп ишек алдындагы чыршу тавышлары ишетелә. Мин ишек яңагына сөялгәнмен дә торам. Һаман торам. Мин дә кайттым. Башкалар кайткач, нигә миңа да кайтмаска? Мин моны һич тә укучы күңелен нечкәртер өчен язмыйм. Моны язганда мин елыйм. Минем күз яшьләрем кул язмага тама. Бер кеше елагач, шул җитәр. Мин үземне күз алдына китерәм. Тырпайган колаклы, ярты ятим, җитү чәчле, чәч алырга әти юк, кешегә барасы. Ябык муенлы, тонык карашлы, әти андый карашлы кешене көл сөйпкән дип атый иде. Бер малай ашарга югын белә торып, шуны аңлап, инстинкт буенча зур тәнәфестә өенә кайткан да ишек яңагына сөялгән. Бераздан аның әнисе кайтып керә. Ул көндезге ашка әҗәткә 1-2 уч он юнәтеп булмасмы дип аргы якка чыгып киткән. Әмма Гыйльминисатти өйдә туры килмәгән һәм ул буш кул белән кайткан. Әни минем башымны алъяпкыч итәгенә кысып кочаклады да кычкырып елады. И бала, син инде ашарга дип кайткансыңдыр, нишлим соң дип өзгәләнде. 3нче дәрес башланып килә иде. Мин мышкылдап йөгереп класска кереп утырдым. Монысы әни елавы булды. Мин елаган вакытта истә калган, әтисез калган көннәр иде. Күңел китек, күңел таштай каткан, хәсрәткә каршы торырлык булып каткан. Бер дә еларлык түгел мин. Ник шунда әллә нишләтеп кыйнамыйлар? Мин хәзер нык, мин хәзер таштай.
Әйе, шулай дип уйлый идем. Тормышның бик күп очракларында ялгышкан кебек монда да ялгышканмын. Мине елата алырлык көчләр әле бар, һәм алар күп төрле икән. Тауда чана шуабыз. Суык. Бияләйләр буз булып каткан. Олырак балайлар тимер аяк шуа. Арадан берничәсе айрыуча усал. Булар Садри һәм Гайнулла. Садри бик ватан сугышын узып гомере буе армиядә хезмәт итеп, хәзер отставкага чыгып Мәскәүдә яши. Гайнулла бу повестьта язылган тегүче Гатия абзыйның улы, сугышта ике абыйсы белән бергә ятып калды. Садри айрыуча усал. Чана белән таудан төшешли, сине каршы алып чанаңны бурып йыга да, авыз борыныңны бузга каткан киндер тышлы бияләе белән уа. 7-8 яшьлек малайның йомшак алсу борынын, иреннәрен күз алдына китерегез, һәм шуны чатнама суыкта берәү рәхимсез рәвештә бузлы киндер белән усын. Садрига туры килгәндә безнең авыз борын чеп-чи кан була иде. Тау шуганда туры килмичә булмый. Шулай чанада утырып төшкәндә, мин түбәндәге тимер аяклы малайларның берсенә килеп бәрелдем. Кем икәнен хәтерләмим. Ул малай сикереп торып таза гына итеп миңа берене бирде. Аннан тагын. Мин дәшмәдем. Торып йөгерсәм хурлык булыр сыман тоелды. Каршы килсәң егет миннән зур һәм байтак нык иде. Андый вакытта иң яхшысы вакланмаска. Һәм мин карлы зәңгәр бузга карап башны иеп тордым. Яңак, колак шактый җылынып киткән, әмма күңел таш. Шул вакыт дөнья явызлары Гайнулла белән Садри килеп туктады. Мин инде өстәмәсенә Садри авызны уар, Гайнулла гадәте буенча яткырып салып, чигә чәчен юлкыр дип тора идем. Ләкин ялгышканмын. Авыр тынлыктан соң Гайнулла тавышы ишетелде. Хей, фәлән итим. Сиңа ничек уят түгел бот буе малайларын әбижәйт итәргә? Синең инде фәлән җиреңә җон чыккан. Хей, гауна криш. Барыны каш. Шу чанаң белән. Әтисез калган малайны әбижәйт итәргә ничек смит итәсең син, фәлән итим. Барыны каш бар. Садри шунда минем карда яткан бүрекне алып кидерде. Нәкъ шул минутта минем тамакка төер утырды. Күзне томан басты. Һәм мин озак уйлап тормастан, анасы атылган ятим бүре баласы кебек авызны күккә юнәлттем дә, үкереп елап җибәрдем. Садри белән Гайнулла мине әбижәйт иткән малайны боз өстендә алпан-чалпан килеп шугалап, каядыр алып киттеләр. Мин кайнар яшьләр агызып, рәхәтләнеп еладым. Елау да рәхәт була икән. Елатырлык көчләрнең иң куәтлесе яхшылык икән. Берничә көн узыга елау өчен миңа тагын бер сәбәп табылды. Мин иске такталардан чаңгы ясап, өйне чүпләп утыра идем. Әтиле малайларның нәрсә? Алар лапастагы бүкән өстендә өр-яңа тактадан юнып, струклап, малайларына менә дигән чаңгы ясап бирәләр. Миңа иске такта. Өткен балта, струк, өтергенең заты юк. Һәм мин идән чүпләп, иске тактадан чаңгы ясамакчы. Әтисез калган, күңелнең айрыуча ятим көннәре иде. Мәш килеп сәкене идәнне бер итеп чүпләп ятам. Әни сукрана. Шул вакыт гомерен урман эшендә уздырган Шакир карт килеп керә. Якты ай кебек түгәрәкләп кискән көрәк сакаллы, бераз бөкрәйгән калын куәтле җилкәле. Өстендә бары тик Балтык буе балыкчылары гына кия торган таза ак брезент куртка. Билдә бик яссы, прәшкәсендә 2-4 электергечле таза каеш. Ак тире чалбардан. Нәкъ советский хозур инде. Кирде, исәнләште, хәл-әхвәл сорашты да, «Килен, мунчага чакыра килдем сине», диде. «Хәзер үк бар, кышның көне суынып куюы бар», диде. Шулай диде дә чыгып китте. Шуннан әни ниндидер бер җиңеллек белән мунчага җыена башлады. Сандыкны дөбердәтеп тартып чыгарды да, аннан кызыл башлы сөлге, исле сабын алды. Бүлмә яктан мунчала, баш юу өчен шешәле әче сөт кебек әйберләрне җыештырдым. Әнинең айрыуча җиңеләеп йөрүе мине сискәндерде. Шакир абзыйның күптән түгел генә карчыгы Кәшифәт тиюлгән иде. Һәм ул малае, килене, оныклары, онык дигәннең берсе миннән 2 яшькә зур, янында торып калган иде. Туктале, бу кеше гомере буе безнең әтинең якын дусларыннан исәпләнде. Әтинең Шакир абзый дип исе китеп тора иде. Хәзер шул карт әти югыннан файдаланып, безнең әнине мунчага чакырамы? Әни нигә алай җиңел киенә әле? Нәрсә бу? Ни бу? Әллә бу карт әнинең аркасын уарга мунчага кирип чыгар?
Һәм мин үтмәс балтамны идәнгә ыргытып, үкереп елап җибәрдем. Ник сине мунчага чакыра бу Шакир тәре? Ник сине чакыра ул? Ник бүтән кешене түгел? Кызып киткән уңайдан мин идәнгә тәгәрәдем. Шәһәрдәге иркә малайларның шулай идәнгә тәгәрәп әниләреннән конфет перәнлек сораганнарын мин ишетеп белә идем. Тәгәрәү миңа охшап китте. Елау өчен искелүче җайлы хутлы икән. Ник сине чакыра ул? Әти барында ник бердә чакырмады ул? Ник йөгерә-йөгерә җыенып йөрисең син? Әни мунчага бармады. Идәннән мине күтәреп торгызды да, сәкегә утыртып кочагына алды. Аннан без икәүләп еладык. Озак итеп. Әни бер үзлексез минем җитү чәчемнән сыпырды һәм "Эй бала, бала" дип кабатлады. Әни мунчага бармый калды. Берәр елдан Шакир абзый дөнья куйды. Бүтән авыл ирләре аны агачлыкка озатты. Авылның эчми, тартмый, сүгенми торган картларыннан бүтән бер буын инде сирәгәеп бара иде. Әле мин булар турында язасы түгел идем. Кулъязманы инде нәшрияткә тапшырырга әзерләп бетергән көнне төнлә мин төш күрдем. Әмирхан Еникигә охшарга теләүдән түгел, әллә ничек кенә шунда төшләрне язып куя торган гадәтем бар. Менә берсе. Әни үзенең сандыгын ачканда, ул сандык буяусыз ак агачтан, эчке якта янда бер тартмасы бар. Үзенең әйберләрен карый. Ул сандыкта әнинең кызыл башлы, хуш исле аппак киндер сөлгеләре, гәрәбә сары үтә күренмәле сыман юлбарыс койрыгы кебек бужыра-бужыра эзләре уйнап торган 10 дана өрәңге кашыгы, кыйбла нәмәсе, компас һәм Самар губернасыннан әти алып кайткан француз исле майының әле дә хуш ис бөркеп утырган буш шешәсе саклана иде. Төштә күрдем, әни шуларны актара. Сандыкта ашау ризыклары да бар имеш. Минем күңел тулды. Шунда тезләндем дә, әнинең аякларыннан кочаклап елый башладым. Ә ул кырыс кына миңа булай диде. Менә әйткән идем бит мин сезгә, аякларымны кочаклап җыларлык булырсыз, мин генә булмам дип, менә шул көн килде сезгә диде. Аннан сандыгыннан бер күлмәк алды да, миңа шуны күрсәтеп ачулана башлады. Менә кара, нәрсә эшләгәнсең син? Бер җиңе кайда моның, һә? Бер җиңне күлмәк буламыни? Буламыни? Ай, игелексез дип, караңгы ыңгырашулы чырай күрсәтте. Мин шалкан яткан икәнмен. Күз чыгырларым тулы яшь белән үкси-үкси уянып киттем. Туктале, нәрсә эшләдем соң мин әнине рәнҗетерлек? Әнине гомер буе карадым. Авырганда янында булырга тырыштым. Дару табып тырдым. Үлгәч, карашып күмүдә катнаштым. Тимер чардуган эшләттем, таш куйдырдым. Җәйме, кышмы кабер янына барып утырып кайтам. Нәрсә эшләдем мин? Нәрсә? Бу сорауга җавапны мин иртән торып эш өстәле янына килеп утыргач таптым. Мин әлегә әсәремне язып бетергәч, иркенләбрәк бер 15 көн тырай тибеп йөргән бушанып калган идем. Тордым да, теге төшне язарга дип кулыма каләм алдым. Алдым һәм исемә төште. Әлеге әсәремдә авылыбызның күпме кешесен мактап, сагынып язганмын. Ничә битләр әти турында язганмын. Әти мине нибары 7 ел тәрбияли алды. Ә үземне 41 ел буена төпчек малай итеп кадерләп торган. Мин өйләнеп инде бала чагаларым булгач та һаман кичкенә, ярдәмчесез ярым ятим бер сабый урынында тотып тәрбияләгән әни турында берни язмаганмын. Әни төштә дә хаклы. Бер җиңне күлмәк буламыни? Буламыни? Бу төш мине әсәр язылып бетү шатлыгыннан хыялый ләззәт içендә йөрүдән матди чынбарлыкка тартып төшерде. Әйе, сәламәт гәүдәгә бер җиңне күлмәк текмиләр. Текмиләр. Әйе, әни турында язарга онытканмын икән. Хәзер әни турында язу модалы бер эшкә әйләнде. Әниләр турында бик күп җырлар язылды. Ул җырларда кадерләп үстергән җимешләр, әнинең җылы кочагы һәм башкалар турында байтак матур сүзләр әйтелде. Кызганычка каршы, әни турында язганда мин бу эпитетларны, метафораларны кабатлый алмыйм. Әнинең минем белән конфетланып торырга вакыты юк иде һәм вәссәлам. 14 яшымда ул мине үземнән сорап тормастан педучилищега бирде. Бирде дим, чөнки үзем бу юнәлештә берни дә эшләмәдем. Сугыш вакыты, һәр көн кадерле, мин йорт өчен кышлык утын печән әзерлим, колхозда эшлим, көтү чиратына чыгам. Әни мине бер көнгә дә бушатмый. Шуңа күрә ул минем 7 еллык мәктәп тәмамлаганлыкка таныклыгымны алып
Үземнән гариза яздыртып кеше аркылы гына педучилищега берип җибәрә. Әтегеннән хәбәр дә килеп җитә. 7 еллыкны гел 5-легә генә тәмамлаган укучы буларак сынаусыз кабул ителдегез. Үз гомеремдә миңа беренче тапкыр сез дип әйтәләр. 1 октябрь көнне сәгать 8-дә укулар башлана. Соңга калмыйча килегез дип язганнар. Әни бу язуны бик эшлекле кыяфәттә үзенең кечкенә кызыл сандыгына китап зурлыгында агач шкатулка салып куйды. Җәй буе, көз буе колхозда эшләп мин шактый йончыдым. Сентябрь ахырында инде укырга китү турында сүз кузгаткалый башладым. Әни дәшмәде, мине һаман эшләтте генә. 30 сентябрь көнне кич ул мине мунчага җибәрде, чиста киемнәр әзерләде. 1 октябрь көнне иртүк уятты да, китап дәфтәр, кашык, стакан салынган кичкенә бер сандыкны җилкәсенә күтәреп, мине өйдән алып чыгып китте. Гомеремә онытылмаслык булып ул иртә хәтердә калган. Зәп-зәңгәр чиста биек күк йөзе. Урман өстендә тилгәннәр чайкала. Кырда иртәнге зәңгәр нурга коенып, алтын сары кибәннәр утыра. Урман буеннан атлыйбыз. Урман буенда имән яфрагы ылыс, юкә чикләвеге исеннән калын бер һава стенасы. Дөнья тын, бездә тын, сөйләшмибез. Миңа бер яктан бик рәхәт, физик эштән бик көнчыган идем. Икенче яктан моңсуда. Укырга читкә чыгып киткән кешеләрнең мондый зәңгәр күктән, тилгәннәрдән, имән чыршы юкә урманнарыннан мәңгегә мәхрүм булганнарын беләм мин. Тагын шунысы бар. 14 яшьлек җиткән егет сандыгымны әнидән күтәртеп бара. Әмма әнинең монда да аек планы бар икән. Урман буенда, урманнан аерылып, колхоз басуында утырып калган яшел чирәмле түгәрәк җир уртасындагы карсак имән янына килеп җиткәч, ул сүзсез генә сандыкны минем җилкәгә куйды да, бар улым, акыллы бул, алдыңны артыңны карап йөр, диде. Бераз киткәч мин борылып карадым. Карсак имән төбенә чүгәләп, әни 2 кулын күтәреп мине дуга белән озата иде. Мен 1944 елның 1 октябрь иртәсендә мин әнә шулай үзебезнең зәңгәр күк астындагы сары басулар, тилгәнле урманнардан мәңгегә аерылдым. 3 ел уку дәврендә әни бер генә мәртәбәдә миннән ничек укуым турында сорамады. Аның ышануынча, ана теләге бала өчен закон иде. Раз ул үз улының яхшы укуын тели, димәк мин яхшы укырга тиешмен. Беренче курста без 4 класс А, Б, В, Г идек. Икенче курста А белән Б-га калдык. Өченче курста дәүләт имтиханы тапшырып аттестат алганда нибары 9 кеше идек. Шул 9-ның берсе мин. Шатлыгым ичемә сыймыйча мин 20 чакрым араны йөгереп кайттым. Майның соңгы көннәре. Баш пешәрлек эссе иде. Кайтып керсәм, әни бакчада бәрәңге җирен казый. Әле бәрәңге утыртылмаган. Колхозда атлар бик исәпле. Әнә мич алдында калган аш бар, әле суынмаган. Аша да монда чык, диде әни. Бу мине бераз рәнҗетте. Ничек инде ул алай? Бүген соңгы имтихан икәнне белә иде бит ул. Мин аша бишеп бакчага чыктым да кулыма көрәк алдым. Дәшмичә генә казыйм. Әни дә дәшми. Бираздан түзмәдем. Ничек инде син үз малаең белән кызыксынмыйсың? Бетерә алдыммы мин училищены әллә юкмы, дидем. Мин инде әдәби җөмләләр белән сөйләшә белә идем. Әни шунда көрәген җиргә кадап, яулыгын, чәчләрен рәтләде дә: "Хей, дуңгыз малай, әллә бетермәс идеңме?" диде. Аннан кичкә кадәр эшләдек. Мин әнигә итәгатьле малай булдым.
Оқытучы булып эшлим. Һәр айның 20 көнендә безгә хезмәт хакы бирәләр. Шул атнаны мин әнигә пачка белән акча тоттырам. Белеп торам инде, ул әлеге пачканың бер өлешен налогка чыгарып бирәчәк. Аргы якта кәнсәләр, анда 2 көннең берсендә я финагент, я упалминзак агенты утыра. Калган өлешен минем үземә үк атналык биреп торачак. Әмма без бәхетле. Аның төпчек улы акча эшли. Карт ана төпчек улының пачкалы акчасын үз кулы белән кабул итеп ала. Аннан ник җилгә чәчмисең шунда? Ләкин мин инде егет кеше, армиягә китәргә әзерләнәм. Шул чорда әнидә икеләнүле бер халәт барлыкка килде. Моны мин аңлыйм. Беренчедән безнең авылда солдат, армеец дигән кешенең дәрәҗәсе бик зур иде. Сугышка кадәр үк кибеткә дефицит әйберләр кайтканда армеец семьяларына чиратсыз бирү кебек өлготалар бар иде. Күршедәге итек төзәтүче Гомәр абзыйның тыкрыктан кызу атлап кибеткә таба барганын хәтерлим. Кемдер аңа әйткән имеш, тәрәзә пәрдәләре кайткан. Тик чират бик зур, һәм инде соңгы кешеләргә җитмәү куркынычы да бар икән. Хей, диде Гомәр карт, чатый-бутый атлап, сапожникларның кайчан төз булганнары бар. Хей, минем малайның кайда икәнлеген беләме алар? Беләме? Хей. Авыл солдат хезмәтенә әнә шулай олылап карый иде. Әнинең әлбәттә бу зур данны күтәрәсе килә иде. Әти солдат, абый сугышта йөреп орден медальләр белән кайтты. Ни өчен әле төпчек ул да шулар кебек егет булмаска тиеш. Монысы мәсьәләнең беренче ягы. Ләкин икенче ягы да бар. Яраткан төпчек улны ничек итеп шинель, казарма, күн итек дөньясына кимендә 4 елга җибәрәсең? Ул чорда 3 ел, 4 елдан да ким сөйләшенми иде. Икеле халәте дәвам итте. Военкоматта комиссия торганда минем күкрәк куышлыгында ниндидер бер кимчелек таптылар. Моны зурга җибәрсәң, комиссияләр тора әлбәттә хәрби хезмәттән калып була иде. Моны мин аңладым, ләкин таза буласы килә бит. Әни дә моны аңлап мине дәвалый башлады. Я кайсы балага шундый дару эләкте икән. Иртән яңактан сыйпап мине әни уята. Мин үзебезнең йортка атнага 2 кичкә генә кайтам. Шул иртәләрдә бик иртә әни мине уята. Баш астына кытыршы кулын тыгып минем башны бераз күтәрә дә, айнаган сыман булгач, минем авызга чынаяк чокырыннан кайнар бер әйбер куя. Мин беләм, бу бавыр шулпасы. Безнең авылда ички авырулардан дәвалауның бер ысулы бу. Бавырны кайнар суда тотасың да, пешә башлагач кына шулпасын айырып алып авыру кешегә эчертәсең. Без ул елны сыер суйган идек. Мин Годин дигән хәбәр белән кайтканчы, әни мине шулай дәвалады. Аннан октябрьнең матур бер коры иртәсендә капка төбенә җигүле ат килеп туктады. Гадәт буенча егетләр гармун белән җырлыйлар иде. Мин дә әни белән күрешеп арбага чыгып утырдым. Ат кузгалды, әни гадәт буенча капка багынасына сөялеп калды. Ерак җирләргә барып урнашып, хәрби адресларны әйтеп хат язгач, әнидән җавап килде. Анда мондый сүзләр бар иде. Кадерле угылым, син чыгып киткән көнне бик күңелсез булды. Үземне үзем кая куярга белмичә йөрдем. Шуннан тукта әле дим, эшкә тотынып карыйм. Шуннан көрәк алдым да бәрәңге казырга тотындым. Ул чыккан бәрәңге, аның чисталыгы, ирелеге, эре дигәнне безнең якта ире дип сөйләшәләр. Шуңа кызыгып эшли торгач хәсрәтем таралып киткән. Кайгыны эш белән җиңеп була икән. Угылым, әйбәт хезмәт ит. Олыларның сүзен тыңла. Капка төбеннән сез кузгалып киткәндә карап калдым. Җырлаганда авызыңны бик ямьсез ачасың икән. Кеше янында җырламаскарак тырыш. Сиңа хәерле теләктә калгучы әниең. Бираздан 1 ел хезмәт иткәч, мин әнигә 100 сум акча салдым. Хәзерге исәп белән 10 сум. Бик күптәнге хыялым иде. Фәлән кеше әти-әнисенә акча салган дигән дан безнең авылда егетлекнең иң югары ноктасы сыман яңгырый иде. Үземнән кысып мин әнә шулай акча салдым. Белеп торам инде, әни акчага мохтаҗ түгел. Миннән улы 3 туганым, өчесе дә әйбәт акча алып эшлиләр, һәм шимбә-якшәмбедә әни янына җыелалар. Әмма минем 100 сумым алар алып кайтып биргән 1000 тәңкәләрне зир-зәбәр китереп дәрәҗәсен төшереп бетергән. Әни бу акчага шакмаклы калын яшел сукны шәл алган. Һәм кышын урамда очраган һәр хатын кызга шуның белән мактана икән. Менә улым солдаттан салган шәл.
Ул берәүгә дә акча җибәрде дип әйтмәгән. Барысына да шәл салган, менә рәхәтләндем дип сөйләп йөргән. Хәрби хезмәттән мин 2 тапкыр ялга кайттым. 2 ел торып. Үз гомеремдә беренче мәртәбә мин ял итеп карадым. Һәр икесендә дә әнине бераз гына рәнҗеттем кебек. Беренчесендә кайтып 2-3 көн торуга иптәш малай белән элек эшләгән авылларга кунакка чыгып киттек. Бер үзлексез кызлар белән танышып йөрдек. Әни моңа бик аптыраган. Ничек инде ул ялга үз әниң янына кайтты, шуны ташлап чыгып кит. Моңа минем үземнең дә эш пошты. Һәм 3 көн йөргәч, мин әни янына кайтып әйттем. Моннан соң ялның иң ахыргы сәгатенә кадәр бер җиргә дә китмим дидем. Һәм китмәдем дә. Икенче кайтканда исә, яшьлек юләрлеге белән Казанга җиткәч кәеф сафа корып йөрелде. Юлга чыктым дип телеграмма бирсәм дә, кайтышлый Казанда бер атна яту, бер хәбәрсез яту гаҗәбрәк инде. Әни шунда бер атна буе иртән поезд тавышын тыңлаган һәм һәр иртәнге самавырын кайнатып, капка баганасына сөялеп мине көткән. Ә мин шәһәрдә кызлар култыклап кинога, театрга йөрим. Имеш опера яратам. Культуралы булып күренәсе килә. Кызлар белән дә шулай гына сөйләнелгән. Бас, тенор, партия, увертюра дигән сүзләрне беләм, шуларны гына сибәм. Әни көткән. Һәр иртәне 1 елга картайган. Кайтып кергәнем әле дә күз алдымнан китми. Ишек алды шәшәк диңгезе. Иртә. Хатын-кыз көтү куып кайта. Әле иртәнге чык кипмәгән. Үзебезнең бакчага килеп җитәргә 100 метрлар кала борынга шәшәк исе бәрелде. Шәшәкле шул бакчаның искергән баганасына сөялеп әни басып тора. Яулык астыннан учма-учма булып ак чәчләре чыккан. Әнинең арык, сөякчел гәүдәсен кочакладым. Ул бик кечкенә, ә мин бик таза, 24 яшь. Бала, бала, диде ул шатлыклы яшьләрен сөртеп. Бер атна бит телеграм сукканыңа. Бер атнада мин күпме картайдым. Юлда үтереп ташладылар микән? Поездларга кысылдым микән? Телеграм суккач иптәшләре белән су куенырга төшеп диңгез төпләренә киттем микән? Мин көлдем. Кәеф шәп, шәшәк диңгезе уртасындагы тар сукмактан атлыйбыз. Что син әни дим? Разве безгә берәр нәрсә була? Без бит диңгез флотыннан. Мин әле язмыш ханымны белмим. Нәкъ 20 елдан соң җәйнең бер көнендә 9 яшьлек улым велосипедка утырып шәһәр урамына чыгып китәчәк. Моны кич белән генә мин эштән кайткач иптәш малайлары әйтәчәк. Малайның югалуына 8 сәгать дигәндә мин калтыранган кулым белән телефонга тотынып милициягә, ашыгыч ярдәм станциясенә моргларга шылтыратачак. Малайны эзләүгә бөтен йорт кешеләре катнашып, Казанка буендагы таллык чокырларны йөреп чыгачак. Шул көнне минем чәчләрем агарачак һәм бик тыныч кыяфәт белән генә тротуардан велосипедта кайтып килүче улымны күргәч, мин хәлсезләнеп таш стенага сөяләчәк һәм мине егылудан саклап калачаклар. Өй алдында пөхтә өстәл, самавыр гөжләп тора. Мин аякны шишенеп, тавык үләнендә йөреп кирдем. Аннан чәйгә утырдык. Әнинең мин кайтышка әзерләп саклый торган берничә сувенир ризыгы була иде. Булар калай тартмада сандык төбендә саклана торган кипкән, шимләгән чикләвек, тузлаган каз, бөтене белән үземә кайбер якларда каклаган каз диләр. Һәм әлбәттә инде умарта балыннан ясалган ачы бал. Кылмаксыз нисез. Бу юлы да шулай булды. Җиңелчә генә чәй эчүгә әни сабын сөлгеләр әзерләп мине мунчага озатты. Авыл мунчасы. Ул мунчаның сабын, тарак, куелган сары гәрәбә агачлы тәрәзә төпләре, аның ак җәймә җәелгән тышкы сәкеләре, кычыткан үскән нигезләре һәм тәрәзәгә үрелгән әрсез әрекмән тигәнәкләре. Мин барыгызны да яратам. Яратам. Минем ял беткәнче өйдә кунак төшем üzülмәде. Абый да, апалар да җыелды, күңел ачтык, тамаклар карлыкканчы сөйләштек. Әни шат иде. Гомер буе хәтердә калганы шул. Әни кичтән тырык-тырык йөреп тора, он или нәрсәдер тугылый, мичкә утын алып керә, табак савыт шылтырата. Без шул тавышка уеп йокыга китәбез. Уянсак шул ук тавыш, әни һаман йөгерә. Минем ялым беткәнче ул йөгерде. Кайчан йоклагандыр ул, моны без белмәдек. Әмма һәр көнне без йокыдан торышка, өйдә ниндидер бер таба ризыгы пешкән була иде, һәм шуны яратып ашаучы булса,
Әни елмайып, бик хозур кылып, бәхетле булып утыра иде. Айруча яратып әзерләгәне Гөбәдия. Һәм авылда кунак төшем булганда Гөбәдия паштет пешерергә әнине чакырулары һич тә очраклы түгел иде. Шул вакыйгалардан соң 20 еллар узгач миңа нефть якларына барып чыгарга туры килде. Нефтевышкаларны минем беренче күрүем иде. Шулай да гаҗәпләнмәдем. Фильмнарда, рәсемнәрдә байтак күрелгән нәрсә. Ләкин урман эчендәге җиләкле аланда бер дә исе китмичә генә эшләп утырган нефтекачалкаларны күргәч, мин сәерсенеп киттем. Бу нәрсә? Дип сорадым. Мине мокыт дип, юләр дип уйлаучылар байтак булгандыр, ләкин мин нык тордым, аңлатуыгызны көтәм дидем. Нефтекачалка, диделәр. Озак эшлиме ул? Күлүчәй титкәннән бирле. Ә кайчанга кадәр? Шушы урында нефт беткәнче. Төнгә тукталалармы? Көлү. Көлә-көлә тәмәке кабызу. Юк, гел эшли. Шул чак безне озатып йөрүче инженер иптәш әйтте. Монысы диде 1962 елдан бирле. 12 елма. Ә нигә? Аның 1944 елдан бирле эшләп утырганы бар әле, Тимәш авылында. Мин телсез калдым. Читкә киттем. Качалка һаман эшли, һаман. Бираздан шагыйрь Ренат Харис янына килдем. Беләсеңме нәрсә, дидем. Бу бит минем әни. Юк, алай гына түгел, бу бит безнең аналарыбыз. Бу татар хатыны. Юк, бу татар хатыны гына түгел, бу ана. Бүтән милләт аналарының иң төп сыйфатын үзенә туплаган ана образы. Шагыйрь биразга тынып калды. Аннан каршыма ук килеп сорады. Синең бу турыда кемгә дә булса сөйләгәнең бармы? Ничек сөйлим? Нефтекачалканы беренче тапкыр күрәм. Үзең язасыңмы, миңа бүләк итәсеңме? Нәрсәне? Син бит менә дигән чагыштыру таптың. Язсың, яза алсаң. Мин әйттем, бетте. Алайса рөхсәт, рәхим ит, язгына. Мин шул сөйләшүдән соң ничә еллар көттем. Ренат андый шигырь язмады. Андыйны гына түгел, гомумән аз язды, чөнки дәүләт эшенә җигелде. Инде Ренат миңа үпкәләмәстер дип уйлыйм. Әни алдында тагын нинди гаебем булды икән? Хәтеремдә тагын берсе. Безнең авылда тәмәке тартучы кешенең дәрәҗәсе тартмаучыга караганда бераз түбәнрәк иде. Һәр хәлдә безнең өйдә мине шулай тәрбияләделәр. Бу турыда үгет нәсихәтле Бәдәвам китабында да бар. Әни аның бер урынын еш кабатлый иде. Тәмәке тарткан кеше саргайыр аның теше. Артка китәр бар эше. Аллаһ дигел Бәдәвам. Бәдәвамны белмәгән яшьләргә нәрсә? Егет буласы килә. Педучилищеда укып йөрибез. Мин дә инде 17гә чыгып киләм. Ни тәмәке тартмыйм, ни сүгенә белмим. Җитмәсә, сугыш елларының нәтиҗәседер инде, тавыш мутациясе дә әлегә узылмаган. Нәкъ кызлар инде мин. Егет кешегә шуннан да зур кимчелек булырмы? Сүгенә белмә, тәмәке тартма, тавышың чытлык кызларныкы. Моның соңгысы минем кулда түгел, әмма баштагы икесен мин хәл итә алам. Һәм мин кызлар алдында дәрәҗәмне күтәрер өчен теш арасыннан ширт итеп төкерергә һәм сүгенергә өйрәндем. Тегеләй дигән булам, булай дигән булам, блин дип җибәрәм. Ну милә фәлән төгән дим, кызлар көләләр. Кара-кара, моңа тикле сүгенгән була бит, диләр. Бу җөмлә мине үтерә. Мин грамматика, психология кебек фәннәрдән бишлегә укучы ябык йонлач малай, бу сүзләрдәге логик басымны трагик интонацияләрдә кабул итәм. Моңа тикле сүгенә димиләр, сүгенгән була. Монысы белән эш барып чыкмагач, мин тәмәке тартырга өйрәнәм. Остаз әйбәт. Ерак җирләр күреп, тәҗрибә туплап кайткан Гариф дигән егет бар. Бу бездән 4 яшьләр чамасы олы. Моның һәр вакыт кисәсендә тәмәке. Үзе художник, тегендә монда шабашка ясап, 47нче ел реформасына кадәрге бәрәкәтсез акчаны көрәп ала. 1000 данәле волна папиросын чыгарып өстәлгә салу, моның өчен теш арасыннан ширт итеп 3 метр ераклыкка төкерү белән бер. Тартабыз, йөткерәбез, тончыгабыз, колак тишекләреннән, чәч төпләреннән төтен чыга. Гариф көлә, рәхәтләнә. Хәер, ул вакытта аны әле Гарифҗан дип йөртәләр иде. Әле беркемнең дә аны язучы Гариф Ахунов булыр дип башына китергәне юк иде. Шулай ярыйсы гына өйрәндек. Җәй көне, инде аттестат алып кайткач, авыл кибетеннән пачкасын 2 сум 20 тиенгә метро сигаретын алгалый башладым. Һәм кич кырын яшьтәшләр белән җыелышып тартабыз. Сизәбез, моның берәүгә дә кирәге юк.
Her kim gazap bilen tarta tunşuğa, lakin her kimning yigit bulası kile. Tartabız. Үзебезнең bütün сөйләшү шул турыда гына. Кем көненә күпме тарткан, кемнеке күбрәк шул егетрәк. Кем кая качып тарткан. Әнә шундый көннәрнең берсендә мин йокыдан торганчы әни тагаракта кир юа башлаган һәм сырлан, билчән мамыгы туфракка каткан чалбар балакларын күреп, минем чалбарны юарга алган. Мин йокыдан торганда урындык аркасына икенче чалбар эленгән иде. Аны-моны әлегә сизмичә киендем. Әни кир юа иде. «Хей, дуңгыз!» диде ул. Мин тагарак янынан узып барганда. «Менә бу нәрсә? Нәрсә бу?» «Хей, юнсыз!» дип әни бөкрәйгән килеш табакта сабын күпертте. Миңа оят, бик оят иде. Чөнки тагарак янында метро сигарета иде. Моны язганда мин инде тәмәке тартмыйм. Тик төштә генә тарткалыйм. Ул көнне гадәт буенча көндез җиткергәләп йөрим. Кайчандыр озын, киң йөзлек акчаларны кесәсеннән тартып чыгарып, өстәлгә 1000 дәнәле волна папиросын егетләрчә ыргытып йөргән Гариф Ахунов та инде тартмый. Тарту шәп эш түгел. Әмма шуңа бәйле рәвештә яшьлек искә төшә. Ни хәл итәсең? Яшьлек һәр вакыт сагындыра. Шул җәйне мин тагын бер тапкыр әни алдында оятка калдым. Безнең авылда егет булуның тагын бер билгесе, егетлек чорына күченең бер киртәсе, шлагбаумы бар иде. Ул кызлар янында кунып чыгу. Монда бернинди гөнаһ, бузыклык юк. Тик шуны узмаган көе сине әлегә егетлекнең серле дөньясына кабул итмиләр. Синең белән әле юньләп сөйләшмиләр. Егетнең иң шәбе төн уртасы узгач, таң алдыннан урамнан ялгыз җырлап кайта. Моңа каршы тагын берәү җырлап килә. Тыкрыктан тагын берәү. Бәхетле йөз белән очрашалар. Тәмәке кабызалар, сөйләшү, мактанышу. Ә мине шундый итеп төртеп уятты Гөлбәдәр. Бар ди, әдәм хурына калабыз, кояш чыгар вакыт җитә ди. Сикереп торып сәгатьләрен карасам, ни бары 2 тулып чирек. Йокыдан һич айныр хәл юк. Шак чыгып киттем. Әмин, утны сүндергәч сәкегә ятуым булды, тәскирәне кочагыма алуым булды, ишетәм. Теге як идәндә берәү гырлый. Фәсхетдин икән. Без бит кичә көне буе урманнан агач тарттырдык. Визир юлыннан Кәнүшнигә хәтле 4 юл бардык. Арылган. Әле Фәсхетдин калды. Тәскирә анысын уятып та тормады, ул инде Майбәдәрне бастырып куйды. Давайгыз, кеше кара күргәнче, яктырганчы егетләрегезне ат төвәләй дип, минем йөзгә кызыллык китермәгез дип, мин сараны да торгызды. Бу ирләрчә бик бәхетле сөйләшү. Мин бу киртәне узарга 1-2 ел хыялланып йөрдем. Кыюлык җитмәде. Шул киртәне узмаган егет малай явыз, кешегә каныгучан, үчлекле була. Хәер, гыйшык мәхәббәтнең тәмен татымаган, ул хистән мәхрум булган кешедән нинди юньлелек көтәсең? Без егет малай чорын кичергәндә, авылда байтак шуклык эшләдек. Берсе айруча хәтердә калган. Көзге каткак кич, ай яктысы бөтен дөнья яшькелт зәңгәр салкын нурда кыйна. Безнең инешле су буенда анда-санда боз ялтырап күренә. Урамнар коры, чиста. Бу көз дисәң көз түгел, кыш дисәң иртә. Урамга киез итек, кайры тун киеп чыккан кешеләр бар. Җылыга рәхәтләнәләр. Юкача киенеп кеп-кефәләнән генә йөрүчеләр бар. Бераз туңалар. Әмма безне туңу да, җылыну да кызыксындырмый. Югары эштәге кырый өйгә тол карчык Шәмсе Җиһан түтинең бердән-бер кызы Хәйри Җиһан янына егет кергән. Өйләрендә ут юк. Егет күрше Мөрәле авылыннан. Моны безнең братва төп-төгәл белә. Без каткак урамда йөрибез, төн салкын, ә күрше авыл егете, понимаешь, Хәйри Җиһанның кайнар кочагында рәхәтләнеп, без инде бер дә шикләнмичә анда рәхәттер дип уйлыйбыз, ята. Бу ни эш бу? Абзарга бүре кергән, аны куып чыгарырга кирәк. Шунда фантазия эшли. Шәмсе Җиһан түтинең йорты киртә курасыз. Тәрәзәләр бөтенесе урамга чыккан. Күрше малайлары яхшы белә. Шәмсе Җиһан түти пучмак якта йоклый. Анда бер тәрәзә. Өй бүлмә тактасы белән урталай бүленгән. Олы якта сәке. Анда 2 тәрәзә урам ягында, икесе ишек алдына карый. Ишек алдыда урам белән туташ, кыскасы йорт уч төбендәге кебек.
Operativ plan tüzülә. Şəmsəcihan tütü yuqlay turgan yoqның tərəzəsinə kilib şırpı sızabız. Qarаңғы yurtның işi yaltırab ala. Bir şırpı, iki şırpı, üç. Аңғырашқан тавыш. Qaysı yünsizlər ol, başı bitkirləri. Abzarında bürü бар. Nindi bürü? Hayri cihan yanından Qasimni çıqar. Nindi Qasim, hay başığız bitkire nindi. Hayri cihan yanından Qasimni çıqar. Nindi Hayri cihan, hay başığız. Öz Hayri cihanın ulu yaqqa çıqıb qara. Tağın şırpısız o. Bu yolu ulu yaq tərəzəsinin 3-4-i bir yolu yaqtırtıla. Görəbiz, düşman hərəkətə kildi. 8 üstündə vertikal yortu gövdə yasaldı. Soğuşan razvedçiklar düşmaq yaq tərəzəsində haman əli iş qoyurtalar. Hayri cihan yanından Mürəli Qasımın çıqar. Аңғырашқан tavuşlar çıqarıb Şəmsəcihan tütü suqır lampasın qabıza. Olarada üy işigi dıng itib açıla, həmməşidən qorqıb on burasından atılıb çıqqan көсі şekilli, Şılandan Qasım kelib çıqa, həm şunduq baqşa yaqdan tübən ildirtə. Biz onun artından yugurib də turmayız, biz şad. Çünki proqram ötəldi, Hayri cihan bilən Qasımni biz rəxətlikdən məhrum etdik. Жеңу şadlığı jırlasını getirdi. Tübəniş malaylarının isə tiləsə kümüşün repertuar əzir. Yırtıq ay yaqtısında yaltıravıq buzlarını çıtırdatıp Mürəliga taba astan Qasım yugurə. Biz tau başından xor bilən taqmaq aytəbiz. Hayri balta pışaq qayri, qayrasa da ütmi, Qasım gana jetmi. Bəndə özü bilməgən nərsəgə düşman bulur degen kitap. Bizdə mındı xəllərgə düşman idik. Lakin şul üzün düşman bulğan xələtgə bir düşüb qarıysıydı. Mənə günlərdən bir günni jayga жылы şikirtkəli kiş, şıq düşkən, su boyunda tügərək oyun oynaganda benim bilen yanaşa basqan qızğa itibar etdim. Qonaq qız, qayan, Masradan, kimga kelding? Səriyələrgə, uzaqqamı, bir kişkə, senin bilen yaqındanraq tanışırğa mümkünmü? Qız qolun benim uçtan ışqındırıb şitkə buruldu, şəşsin rətləgəndə etdi. Ondan su boyu havası kibik dımlı salqın tavuşu bilen bolay dedi. Anısın Üzügiz qarıysız indi. Men bunda yarminkəgə kelmədim. Tovar ko'rsatasim yo'q. Ona uzata qaytqaç, men o'rinning kilatga jayilganini bildim. Tun edi endi. Boshda kilat bosqichida tegina buni suylashib o'tirdik. Xo'ja qizi, "Ya yorar, qolganin o'zingiz qarag'iz" degan simon bir jumla aytdi-da, qizg'anish men bu jumlani endi xatirlamayman, uyina kirib ketdi. Amin qo'noq qizga suyladim. Mana bulay suyladim kibik. Bugün saat 4'te әне uyatdı. Aşap içkenşi 5 buldu. Amin alis kızga barıga kerek. Pişen üstü jetip kelebit, sıyır asırıyız, tana bar, buzau bar. Pişen şabarga uçastık olmayşa bulmay. Uçastıklar bu yıl bir kısılgan. Biletsiz bir jelge de kirtmeyler. Mine 20 şakırım erten bardım, jil qarşı. Qaytırga çıksam jil burulgan. Jilge qarşı barganın var mı senin? Barma. Mine bulaul barlığı 40 şakırım. Ayaklar elde sızlay, bildin mi şunu? Bu söyləşuning axırında ikimizning de avız açılğalı başlagan idi. Bunu anlap kilatga kirib ketdik. Men bulaygına onu zatağına kirdim. Ol da bulaygına. Düşəkə baş tüyüge men ələn etken oq bulutlar arasından uçup gittim. Rahat, bek rahat idi. Köpmüdür şulay yüzüp yürgəş, kimdir meni oq bulutlar arasından uçup barışlık qolumdan tuttu. Tur yönsiz, quyosh çığa, kütük var vaqt jetə dedi. Gözünü açsam, Xo'ja qiz. Tezgina boqsha yoqdan suv bo'yina taba ildirtdim. Ömür bo'yi o'kinganim tegi qizning ismini so'rarga unutganman.
Һәм яткач инде бер тапкыр булса да кочаклап карыйсы булган икән. Су буенда чишмәдә битне юып маташканда кемдер эндәште. Сискәнеп күтәрелеп карасам, яшьтәш юрист. Аның исеменең тарихы бар. 30-нчы еллар башында ниндидер бер җинаяткә катнашы булуда гаепләнеп, аның әтисе кулга алына. Шул эш буенча колхозга килеп төшкән бер укымышлы егет бу эшне тикшереп күп кешене азат итә. Хаталык белән байтак кеше рәнҗетелгән икән. Мондый гаделлек, яхшылык эшләгән егетнең исемен дә белмиләр. Тик аны бөтен кеше юрист Прокарун дип атый. Шул көннәрдә генә борын өстендә аркылы зәңгәр тамырлы бер малай туа. Әтисе 3 көн КПЗда нахакка утырып кайткан көнне була бу. Малайга нинди исем кушарга? Дөньяда иң юньле кеше исемен. Ә иң юньле кеше кем? Юрист Прокарун. Әнә шулай безнең авылда юрист барлыкка килә. Икенче берсенең дә күпмедер вакыттан соң малае туа. Аңа Прокарун кушмакчы булалар, әмма прокурор сүзенә бик охшаган ул дип, ана кеше ирек бирми. Юрист инде егет булган, төнге йөрүләрдә тәҗрибә туплаган, колхозның төп эшчеләреннән берсе, минем кебек ярым крестьян, ярым интеллигент түгел. Юристның кәеф шәп иде. Ул шишмә өстендәге ширемлеккә рәхәтләнеп утырып тәмәке кабызды. 100% крестьян яшьтәш сөйләп китте. Минем диде, Сымыт Гали абзаңның келәтеннән кайтып барыс. Зәмилә яныннан. Уеннан таралганда гына сап, мин Зәмиләне бурып алдым. Яздан бирле бурынын күтәреп йөри. Ә күңелгел сунда гына минем. Туттым, кайттык. Мин әйтәм, или келәтеңә мин ап керәсең, или мин әйтәм, мин бу дөньяларда яшәмим дим. Юрист шы авазларын яратып бетерми иде. Күрәсең, әти-әнисе аның бу дефектына ярдәм итәргә теләптер инде, аннан соң туган малайга җайлы исем кушканнар. Зәмзәметдин. Юрист энесен бик ярата һәм аны мактый иде. Тегесе ташбаш булып чыкты. Сугыш башланганда аңа 6 яшь иде. Ул 1941 елның салкын кышында төнге сменага ындыр табагына йөрде. Ат белән эшләде. Сугыш биткәнче колхозда Зәмзәметдин дигән бер карусыз кеше бар иде. Колхоз әйтерсеңләр шуңа гына тотынып тора иде. Юрист энесенең яңгыр карда ялан аяк, күлмәксез, ялан баш йөри, эш башкара алуына горурланып, минем Зәмзәметдинем заңгырда сыныгып үсә дип мактанырга ярата иде. Юрист сөйли бит әле. Күнде риза булды слусый. Әйттем, бир кулыңны Зәмилә, гомерлеккә мәңгегә дидем. Хатын кызны беләсең, аларга бер кайсан да санып бетәргә ярамый. Кирдек, түсәк мендәр, яттык кына анасын кортсак кыра. Сымыт Гали абзаңның өй түбәсенә тасыргыттылар. Бак төяк малай, дөбердә сатыр килә. Күпкә киткән сизәм, Сымыт Гали абзый өенә сыкты. Капкага килде. Исетеп ятабыз. Зәмилә дирдер килә. Исуннан нәрсә булды дип уйлыйсың? Ни бар? Нишләп хулиган итәсез ди Сымыт Гали абзый урамдагы малайларга. Келәттән юристны сыгар. Зәмилә янында юрист бар дип, сау киләләр бит тегеләр малай заным. Суннан нәрсә булды дип уйлыйсың? Сымыт Гали абзый кыстыр-кыстыр атлап келәткә таба килә башлады. Без дә сикереп тордык. Киңәсергә вакыт юк, мин капкында. Исеккә килде, тамагын кырды, исек кәнистендә асылган, килеп керүе булды. Карсына бастым да. Нәрсә, әллә суктыңмы? Дип мин куркынып сорап куйдым. Зук-зук дисәп сугыйм. Син мин әллә зүләр дип белдеңме? Заратып зиргән бер кызыңның әтисенә сугырга зук. Сымыт Гали абзый, мен берне тарт дидем дә кулына папирос тоттырдым. Шуннан минем түземсезлектән йөрәк кызу-кызу тибә башлаган. Шуннан сул. Ярый, сез икәнсез әле диде. Түлке тәртипле булыгыз, зәмә диде дә папиросын кабызып өенә таба китте. Ут кына сыгара күрмәгез ди. Исуннан соң малай сундый таныслап зуклап киткәнмен. Көтү куа башлаганчы тиз-тиз бакча башларынан гына элдертеп кайтып җиттем дә, өй алдындагы караңгы бүлмәгә кереп яшь җегетләрдә генә була торган тирән, татлы йокыга талдым. Хәзер, олыгайгач, егет үстерүче ата-аналарга әйтәсе бер сүзем бар. Тәмле итеп йоклаган өчен улларыгызга ачулана күрмәгез. Йоклап калсыннар. Тәмле йокы яшь вакытныкы. Олайгач анда йокыны меңнәр, миллионнарга да сатып алып булмый. Иртәгесен гадәт буенча әни уятты. Җитмәсә апаларда җыелган көн иде. Әни тагын шул. Бу нәрсә ди. Кулында минем кара сатин күлмәк. Кыек якалы, 20ләп ак сәдәпле.
Ул вакытта шундый мода иде. Кара сатин күлмәгем түшәк ястык мамыгына буялып, ала тилә булган. Күрәсең, хуҗа кыз келәттәге түшәк ястыкка җәймә җәяргә уткан. Мин әни каршында басып башны иеп тордым. Апалар бик мәгънәле итеп миннән көлделәр. Әни дә булганнан артыгы белән аңлый иде. Әмма мин читенсенмәдем. Минем Масра кызы янында кунып чыкканга 2 шаһид, хуҗа кызы һәм юрист бар иде. Димәк мин инде егет. Егет. Ул көнне су буена кичке уенга төшкәч, мин дус-иш егетләр белән кул өчен биреп кенә, авызны бераз күтәребрәк, гамсез кыяфәттә читкә карабрак кына күрешкән булдым. Нәрсә сезнең белән авыз чайкап торырга мин әллә малай шалаймы? Әле күбегезнең кыз янында кунып чыкканы юктыр? Кулыңа су салырга ярамаган малайлар белән вакланып ятканга рәхмәт диегез. Бу хәрби хезмәткә китәсе ел иде бугай. Инде мин малай шалай түгел, мин бу мәсьәләдә тәҗрибәле кеше. Тәҗрибәле кеше бу дөньяда ниләр кылмас? Миңа нәрсә? Минме? Мин. Шул көннән башлап авылга килгән кунак кызлар минеке. Егетнең иң шәбенә генә эләгә ул кунак кыз. Шулай бер кызның клубтан чыгышлы гына янына килдем. Мин бит инде тәҗрибәле, шулай дим, мин бу авылда шәп егетләрнең берсе, әгәр танышып китсәк, үкенмәссең дим. Кыз кыю, күрше колхоздан туганнарына килгән, ул вакыт әле Даярка дигән мактаулы исем юк, әмма кыз фермада эшли. Кулларын тоттым, бармаклары нык, беләк көче дә сизелеп тора. Кайттык капкага, кирдек ичкә. Каз суйган көзге матур вакыт. Кыш әле килмәгән, аяк асты каткак. Кар катыш боз, каты балчык. Айлы төн. Кирдек төз лапас астына. Сөялдек саламлы киштәләргә. Пальтоларны шишеп бер-беребезгә сеңдек. Мин тәҗрибәле кеше буларак сайрыйм. Шулай дим, мин дим төшеп калганнардан түгел, шушы авылда укытучы булып эшлим, шулай дим, мин шәп егетләрнең берсе дим. Шул вакыт өй ишеге ачылганны ишетәм, һәм өй алдындагы керосин лампасының тонык нуры безгә таба юнәлгәнен күрәм. Төнге салкында каткан өй алды сайгаклары шыңгырдап ала, һәм баскычны шыгырдатып берәү безнең янга төшеп килә. Ай нурында күреп алам. Без үзебез күләгәле лапас астында саламлы киштәләргә сыйынып биткән, күреп алам. Хуҗа хатын комган тотып нәкъ безнең үскә танк булып килә. Кунак кызның таза йөрәге дөп-дөп килә, төз лапас киштәләре дирелди, мин дә белдермәскә тырышып кына дирелдим. Кыймылдарга ярамый, ләкин моны без уйлыйбыз. Хуҗа хатынның моны уйларга исәбе юк. Ул туп-тур безгә таба килә һәм безнең аяк очына килеп утыра. Куркудан мин артка чигенәм һәм шул чак салам кыштырды. Һәм мин үземнең кочагымдагы кунак кызны язмышка тапшырып, гөрселдәп атлап төз лапас астыннан ай нурына куйынган капкага таба торып йөгерәм. Менә сиңа рыцарь. Һәм ишетәм: "Ах, чукынчык, жуликтәре! Әле син монда лапаска кирип сарык урларга йөрисеңме?" Дөңгөр итеп каткак ишек алдында минем арттан комган тәгәри. Мине исә ай күрде, кояш алды. Шайтан. Бу апаның мут шибәр кызы мин җитәкләгән 7нче А классында укый. Һәм мин ул кызның 3-легә генә укуның кайбер сәбәпләрен иртәгә ата-аналар җыелышында ачып салмакчы идем. Хәер, кызлар белән танышу, дуслашу өлкәсендә мин гомер буе бер катлы мукыт булып калдым. Минем кызык, ничә кыз белән танышсам шул кадәр мәзәк. Я инде шунысын гына алыйк. Апам эшләгән кичкенә генә авылга кунак егет булып барам. Кызлар гүж, кунак егет килгән. Безнең Казан артында шулай. Кунак кыз белән кунак егет аеруча ихтирамга, игътибарга лаек кешеләр. Җиңелсә сыйланып, кыюланып, көтү кайтыр алдыннан урамга чыксам, ни күрим? Нәзек тал чыбыгы тоткан бер гүзәл кыз тыкрыкта тора. Миңа нәрсә? Бардым, таныштым. Шулай дидем, кич чыгасыңмы? Мин дидем, әлегә беркемне дә тапмаган, үз тиңемне, үземне яратырлык бер кызны эзләп гомер уздыручы, картаючы, миңа бу елда 19 яшь. Бер бәхетсезмен. Кич уенга чыгарсыңмы? Чыгам, диде бу. Мин моңа игътибар иттем. Бу инде кич чыгар өчен киенеп куйган. Ак кофта, үтүкләнгән юбка, аягында аппак брезент тапочкалар. Аппак. Алай. Ярар, дидем, мин сине кичке уенда табармын. Шуннан мине яраткан җизни белән бик шәп утырулар булып алды. Караңгы төште. Кызлар, егетләр болынга, уенга агылдылар. Йөрәгем типкәнне ишетеп, болынга мин дә киттем.
Кичке куе караңгылык болынны түреп алган иде. Тукай әйткәнчә булды. Мин дә бардым болынга, дегет чиләге дә барды. Карасам, түгәрәк уендагы кызлар барысы да ак тапычкыдан иде. Мин әйләнә тирәсендә озак йөрдем. Теге кыз үзе мине тапмады, эзләмәде. Ду кубып шаулашып болыннан авылга кайтканда да мин ялгыз идем. Төн караңгылыгында бер күч ак тапычкылар гына бутала. Куе чыклы кара чиремнән авылга таба ак ялкын ургыла иде. Сүз әни турында иде. Яшьлек мәхәббәт мәсьәләләрендә мин әнине гомумән бер дә кыен хәлгә куймадым кебек. Тик минем авылны ташлап шәһәргә китүемне генә әни аңлый алмады. Мин шәһәргә күчкәч, әни кинәт кенә картайды. Үлем турында сөйли башлады. Көзгә каршына килеп үзенең битеннән, муеныннан җыерчыклар эзләү белән мәшгуль булды. 3 бүлмәле квартираның да бер дә җаен тапмады. Әле бер, әле икенче тәрәзәгә килеп урамга карап тора. Һәм көненә әллә ничә мәртәбә: "Машина белешмәдеңме? Буранга суыкка киткәнче кайтып каласы иде", ди. Ул шулай шәһәрне кабул итмәде. Авылда яшәп, шунда үләчәген әйтте. Атна сайын мин кайтып хәлем белергә тиеш идем, шулай килештек. Әмма мин моны төгәл үти алмадым. Әни исә минем кайтуны үз графигына куйган. Аның күзләре урта, һәм ул ике күзенә ике төрле дарудан тамчылар тамыза иде. Берсе ачы, икенчесе шикәрле. Кечкенә генә ике шешәдә мин буларны әнигә гел ташыйм. Аптекадагы кызлар мине инде белеп бетерделәр. Келәй белән шешәгә ябыштыра рецептлар тузып бетә. Моны минем таныш докторлар күчереп яза торалар. Мин берәр атна авылга кайтмый калганда, авылдан хәбәр килеп җитә. Күз даруым бетте, күзләрем күрми, дару җибәрсен. Дару җибәрсен дигән сүзне мин бик яхшы аңлыйм. Дару белән бергә үзе кайтсын дигән сүз ул. Мин гел шулай дару ташыдым. Дару бигрәк тә глюкозалысы бик тиз искерә икән. Һәм шәһәрнең затлы залларында, рестораннарында, дуслар мәҗлесендә шау-гөр килеп утырганда мин гел күз алдына китерә идем. Әни күзләренә дару көтеп, ярым караңгы дөньяда яши. Мине көтә. Һәм иң күңелле мәҗлесләрнең урта бер җирендә мин шуны уйлап, күңелсезләнеп калам яки кайтып китә идем. Күпмедер елдан соң әни янында яшәүче апам миңа бер секрет ачты. Баксаң күрсәң, мин алып кайткан дару шешәләренең бик күбесе бөтенләй ачылмый да икән. Без моңа бик сак мөнәсәбәттә булдык, әнигә әйтмәдек. Чөнки бер вакыйга хәтердә иде. 1949 елның кышы булса кирәк, апа 10 чакрым ераклыктагы Курса авылында мәктәптә эшли иде. Ялга кайткач, әни гадәт буенча аңа атналык ризык төнәп җибәрә: казы ите, май, суган, токмаш. Апа дүшәмбе көн иртән буранда юлга чыккан. Әни аны озаткач, чәй ичеп утырган. Шунда кичә генә күрше хатыныннан сатып алган майдан пыяла кисәге чыккан. Әни шөбһәгә төшкән. 2 йомарлы майның берсен ул апага биреп җибәргән булган. Шуннан апа сөйли: "Буранда арып талып 10 чакрым килдем. Декабрьнең кыска көне. Иртәнге караңгыда әйберләремне квартирага куйдым да мәктәпкә йөгердем. Беренче дәреснең уртасында класс ишеген берәү кага. Барып ачсам, әни. Бөтен киемен кар сарган. Үзенең сулышы капкан. Ни булды? Дим калтырап. Балам, балам, ди әни ашыгып. Теге йомарлы майны ашама. Ишеннән пыяла чыкты. Шуны әйтергә килдем. Дәресне үзеп узак сөйләшергә минем батырлыгым җитмәде. Әни дә моны аңлый иде, һәм ул чыгып та китте. Ишетсен колагың, ашыйсы булма, диде. Тышта декабрь бураны котыра иде. Моны язганда мин уйлап утырам. Әни бары тик аналар гына булдыра ала торган, алар өчен гадәти бер батырлык эшләгән. Андый батырлыкларның күпмесен без белми калганбыздыр. Әни яна шулай балалар өчен картайды. Соңгы елларда үзенең туган авылы Түбән Симиткә бармый башлады. Югыйсә гомер буе көз көне әни бер тапкыр яшьлегенә кире кайтып ала иде. Гомере буе без ашны бөтнек сибеп ашадык. Безнең авыл халкы бөтнек белән бик мавыкмый иде. Әмма Симиттә әни туган нигезнең бакча башында су буенда бөтнек үсә икән. Әни гомер буе Симиттән үз кулы белән җыеп кышлык бөтнек алып кайта иде. Бөтнек исе күрәсең аңа үз илен, үз нигезен хәтерләткәндер.
Чөнки улайгач мин аңа үзем үстергән бөтнекләрне киптереп төеп биреп карадым. Ул ашына бер генә тапкыр да аны сипмәде. Түбән һәм югары Семиттән безнең авылда алар нәкъ 5 килен иде. Булар кадәр бер колония, бер коллектив булып яшәгән киленнәрне башкача белмим мин. Август ахыры. Кыр эшләре инде беткән, бәрәңге алганчы ниндидер бер ара вакыт бар. Шул көннәрдә әни активлашып китә. Айруча бер дәрт белән авылдаш киленнәргә йөри башлый. Күрешәләр, план коралар, көнен билгелиләр. Берәр көн кала, сәгатен үк билгелиләр. Әни пешеренә, төшеренә. Күчтәнәшкә ул төш пешерергә ярата иде. Күлмәк, яулык, аяк киемнәрен карый. Сандык төбеннән бик күп тишекле, бик күп вак тимер колаклы кара ботинкаларын ала. Ул ботинкалар бары тик Семиткә барганда гына киелә. Менә алар баш очларына төенчек утыртып, кыр казларыдай тезелешеп, Семит ягына таба юл алалар. Алардагы шатлык, алардагы күңел күтәренкелеге. Юлга чыгуга Семитчә сөйләшә башлыйлар. Әйтергә кирәк, безнең авылның теле әдәби тел нормаларына бик якын. Бездә нормадан чыккан бер генә диалект бар, дагын-дәгин. Ә Семит теле бай. Алар кыдыл будау диләр, будайны бузай, сәкене сике диләр. Әнинең яшьтәше Семит килене Шәмсруй түти сүзләрне юри дә бузып сөйләшә, шуннан тәм таба. Җиңел машинаны туфли, легковая ди. Шуны әйткәч, хәйләкәр елмаю белән кешеләргә карап ала, янәсе шәп әйттемме. Бригадирны каян алыптыр, партизар ди, һәм башкалар. Ничә яшемдәдер, булар белән бергә Семиткә мин дә бардым. Юлда баш түбәсенә акробатларча утыртылган төенчеген селкетмичә, аяк атлавы җаена Шәмсруй түти сөйләде. Калганнары тыңлады. Семиткә якынайган сайын Шәмсруй түтинең теле семитләшә бара иде. Бичара безнең авылның төрки, гарәп, уграфин катыш каты сөйләменә каһәрләнеп, тилмереп яши микән әллә ул? Шәмсруй түти һәр вакытта үз нәселендәге, Семиттәге төрле һөнәр ияләре булган кешеләр турында сөйли. Ул гел әйтергә тели: "Мин менә каян чыккан, ә сез менә кем генә?" Безнең иш Нияз ди, калада зур эштә эшли. Ат бәкәтлектә. Гызыры төшкән кеше шуңа килә. Судтан гел өенә чыбык белән хәбәр итеп торалар. Фәлән кешегә ат бәкәт кирәк диләр. Бу сүзне кат-кат әйтә торгач, Шәмсруй түти йөри кайбер авазларны алыштыра. Әле үзебезнең Семитнең дәү апа кызы харап була язды. Ачык авыз булсаң шулай ул, өстеннән чыкты. Шүриледә культимәктә эшләп алган иде. Ай ярым эшләп калды. Ишнияз кайтмаса, башлары биткән инде. Мин әйтәм, бу тегене инде. Тиле хатын әйтмешли, җырдагы кебек була. Культимәккә кергән булып, дәптәр-мәптәр саткан булып, ай жарымга мең жарым, мең жарымга жыл жарым. Шулай булды инде ул, мин әйтәм. Алдаганнарын белә торып шунда эшләп йөри бит. Белә торып, соңгы ике сүзне Шәмсруй түти йөри ялгыш кушып сөйләшә. Шуннан судка кайтып төште Ишнияз туфлигә утырып. Суд башланганчы Шүриле халкы җыелып җыен уздыралар. Мин сиңа әйтим, кызына җиңелләр бәйләп. Йөри, җиңенә кызыл бәйләп дигән әйтә. Йөри бер ике егет. Мин сиңа әйтим, судка тикле бөтен кооператив халкын авыллардан җыелышка җыеп сөйләшеп җибәрделәр. Кооперативның иң галауны партизары әйтә: "Давайыгыз, иптәшләр, сикегә алгарак килеп утырыгыз, закладны сөйли башларга вакыт" дигән була. Шуннан безнең Ишнияз торып, аны сәле судта икән, шул көнне өйләдән соң югары Семиттә 3 килен калды. Түбән Семиткә килеп керүгә тагын берәү төп нигезендә калды. Минем бабайларның нигезе авыл уртасындарак икән. Әни белән без икәү генә калдык. Чит авылга кияүгә чыккан кызлар. Үз авылыгызга кунак булып килгәндә, һич шиксез малайыгызны җитәкләп алып барыгыз. Машина белән түгел, мотоциклда түгел, авыл урамыннан җәяүләп кирегез. Малайыгыз гомере буена шул көнне хәтерләп, бәхетле сагыш эчендә яшәр. Урамнан барабыз. Капка төбендәге хатыннар кузгалып каршыга чыгалар, кочаклашалар, ике кул биреп әни белән күрешәләр. Шул арада елап алалар. Рабига, Рабига, син дә картайгансың диләр. Авыл халкы тәкәллифләнеп тормый. Ни бар, шуны әйтә. Әйдә чәйгә керик. Әйдә самавыр яңартам дип, бөтен Семит урамы гөш килде. Миңа шул чак бик рәхәт булды. Әни яшәреп китте.
Гәүдәсе төсәйде, күзләрендә балаларча бер катлылык, шатлык очкыннары күренде. Урам буйлап без шулай бардык. Авылның нәкъ уртасында мәһабәт зират. Әни мине шунда алып керде. Нигә башта туган нигезенә бармаган ул? Нигә зиратка керергә ашыккан? Әле дә аңламыйм. Кердек. Куе караңгы агачлар арасында ниндидер калкулыклар, инкүлекләр, шәргән такталы чардуганнар, мүкләнгән дымлы яшькелт ташлар бар иде. Бер калкулык янына утырып, әни дуга укыды. Менә монда әбиең бабаң сөякләре булыр, улым, диде. Әби бабаңның каберен онытма. Әби бабасының туфрагын онытмаган кеше игелекле була. Әминем түбән Семет зиратына шуннан соң бөтенләй аяк атлаганым юк. Гомер буе кешеләргә, балаларына игелек күрсәтеп яшәгән әнинең үлеме дә символик булды. Без 4 бала, әни үлде дип, үзебез эшли торган урыннарда гариза язып, отгуллар алып администрацияны мәшәкатьләмәдек. Әни 4 көн рәттән ял туры килерлек итеп, 4 ноябрьдә үлде. 5-се, 6-сы, 7-се, 8-се ял иде. Администрацияләр безнең нинди олы мәшәкать белән йөргәнне белми дә калдылар, чөнки әни үзе кешеләрне мәшәкатьләргә яратмый иде. Инде күптән авылга техника, электр керде, әмма юллар һаман шулай җидәү әле. Инде күптән әни гүр иясе булды, ләкин шул 7 юлның берсеннән мин кайтып йөрим әле. Сикертән авылыннан чыгып 1 чакрым барсаң, безнеңчә әйткәндә түбәгә күтәрелсәң, безнең авыл күренә. Мин авылга буран сибереп торган төндә кайтып керергә яратам. Авыл кар диңгезенә озын, кара кучкыллы 2 урам булып сузылган да, урман каралыгына тоташкан. Авыл өстендә электр утлары җимелди. Буран аркылы сирпелгән ул утлар шул кадәр күңелгә якын, шул кадәр үз. Тик теге утлар юк инде. Гомер буе мин кайтканда акация чыбыклары арасыннан җимелдәп утырган теге утлар юк. Мин шуларны эзлим. Тапмасымны белеп эзлим. Ул утларны күрмәгәч, туган авыл миңа бик ятим тоела. Һәм минем төнге буранда анда таба кайтып килүем дә бер мәгънәсез, кирәксез эш булып кала сыман. Мин һаман югалган шул утларны эзлим. Соңгы сүз. Кырык 3-нче елмы, әллә 44ме, без Масра як басу түреннән, безнең авылның офыгыннан ындыр табагына чапкан борчак ташы идек. Атның башыннан җитәкләп, покос арасына алып керәсең дә як-яктагы басылган борчак шүмәләләрен сәнәк белән арбага төйсең. Берәү торма белән йөк өстендә тора. Аннан биек булгач бастырык басасың. Көч җитми, әмма хәйлә бар. Бастырык басасы бауны арбаның арт тәгәрмәче тугымына чорныйбыз да, атны кузгатабыз. Тәгәрмәч бастырык бауын үзенә чорнап, шыгырдатып йөкне бастыра. Димәк, без эшнең үзеннән эшләтәбез. Тамак тук, борчак ашыйбыз. Арып өйгә кайтсаң яңа бәрәңге ашы. Менә тиздән сугыш та бетәр. Авыр эш эшләгән сайын безне дәртләндереп торучылар бар. Көч чыкмыйча көч керми, ә көчле буласы килә. Егет буласы килә. 40 градуслы салкында да мәктәпкә барганда, күрше авыл урамына кергәч, бүрек колагын күтәреп бәйли идек. Кызлар безнең шул батырлыкны тиешенчә бәяләмичә, колагы исе чыккан дип көлеп калалар иде.
Әйе, егет буласы үсәсе, тизрәк бу җирләрдән әллә кая, зәңгәр күккә, ерак океаннарга, бозлы тауларга, калын тайгаларга, зур шәһәрләргә китәсе килә. Борчак тияү, бастырык басу вакытлы хәл, ерак сәфәрләр алдыннан бер көч җыю гына. Шулай уйлап, ат башын тотып пакослар арасыннан камыт бавы шыгырдаганы тыңлап барганда, мин кинәт туктап калдым. Күз алларымнан әллә ниткән мамык буҗралар очты, тыным кысылды. Миннән 4-5 адым ераклыкта гына биек аяклы 4 торна басып тора. Һәм тып-тыныч борчак шуқы иде. Тавык белән каздан башканы күрмәгән күзгә мондый күк гөмбәзе кунагын күрү бик көтелмәгән хәл булып чыкты. Минем күзләр яшьләнде. Тамак төбе җыерылды. Йөрәк типкәнне ишетеп тордым. Торналар озын, биек аяклы, күк йөзендәге болыт кебек зәңгәр су кургаш каурыйлы, хәтәр озын томшыклы кошлар икән. Буларны карап торасы, рәхәтләнеп карыйсы иде. Әмма мин үземне үзем белешмичә, алар янына тилеләрчә торып йөгердем һәм нәрсәдер кычкырдым. Торналар киң канатларын мәһабәт чайкап, озын аякларын бөгеп җиргә иңеп алдылар да, һава ярып күккә күтәрелделәр. Мин аңга килгәндә алар «Турылыйк! Турылыйк!» дип сөйләшеп, Торна елгасы дигән урман кырыена таба юнәлеш алдылар. Торналар бик биек күтәрелеп очтылар. Ә мин суалчан кебек җирдә калдым. Шунда иң зур бәхет, иң зур рухи байлык җирдән аерылып, зәңгәр күк түбәсеннән җиргә карап йөрүдер дип уйладым. Торналар сихри күк йөзенә күтәрелделәр дә, ерак киттеләр. Ә мин үземнең борчак, яшь бәрәңге, сәнәк, бастырык, бау, арба, межасына күк чәчәк үскән басуым белән җирдә ятим калдым. Торналар шунда минем тормышымнан нәрсәнедер алып киттеләр. Мин үкенечле караш белән күккә күз юнәлтеп авызымны ачып тордым. Их, нигә ашыктым соң? Ник тыныч кына карап тормадым? Гомерләр узган сайын, еллар өстәлгән сайын мин шул ашыгуымның очраклы булмаганын, табигать биргән бер гадәт икәнен төшендем. Мин бик күп нәрсәгә шулай уйлап бетермәгән көе ашыгып, ахырдан авыз ачып карап кала торган бер кеше булып формалаштым. Шулай да торналар төшкән ул басу мәңгелек матурлык, шигърият чыганагы булып минем хәтеремә уелып калды. Хәрби хезмәттә вакытта күргән хикмәтле шәһәрләр, портлар, затлы кафелар, бильярд заллары, шәм кырып сибелгән паркетлар, алтын погоннар, көмеш трубалар чыңы астындагы тигез атлап баручы колонналар, салютлар берсе дә торналар төшкән әнә шул басуны оныттыра алмады. Авылга мин кайтканчак көздән кышка авышкан көннәр иде. Менә бер көнне кичкә таба мине сагыш басты. Нәрсә җитми? Син бит инде ерак җирләрдә намус белән хезмәт срогыңны үтәп кайттың. Син бит инде туган нигезеңдә карт әниең янында чәй ичеп, киләчәккә матур планнар корып утырасың. Тагын ни җитми? Торналар төшкән теге басу түре җитми икән. Җиргә караңгы иңәр алдыннан гына мин шул басу түренә юл алдым. Ашыктым. Барып җитә алмам, юлда егылып үләрмен кебек тоелды. Барып җиттем. Кояш зур кызыл шар булып карлы дәрья артына кирип бара. Басу түре тып-тын. Күз күреме җирдә беркем, бернинди җәнлек юк. Җилнең әсәре дә сизелми. Кар әле юкка, ара-тирә ул каралып тора. Җилдә ашалган каткак балчык күренгәли. Шул тынлыкта басып тору рәхәт, чамасыз рәхәт иде. Менә теге елны торналар шушы тирәгә төшкән иде. Менә бу тирәдә генә без борчак төяп йөргән идек. Бу дөньяның әллә ниткән шигъриятле, моңлы җире. Монда элегрәк заманда кырказлары да төшкән. Бу турыда җырда булган. Минем белән урамда бергә уйнап, күбрәк сугышып үскән Мәхсүм бар. Ул бала вакытта бик моңлы иде. Әбисе үлгәч, ул урамга чыгып, әбисен сагынып җырлый торган булды. Узган барган кешеләр аның янына килеп, "Я энем бер җырлап күрсәт әле" диләр иде. Мәхсүм түбән карап, күзләренә гадәттән тыш моң, сагыш чыгарып җырлый иде. Кыйга-кыйга каз кычкыра, масра басу артында.
Безнең әби ята инде кызыл балчык астында. Аннан күзе яшьләнеп өенә кирип китә иде. Әдәм баласына әллә артык моңлы булырга ярамый микән? Мәгъсүм 7 яшьтә әнисез, 9 яшьтә әтисез калды. Аннан үзе юллап, үзе йөреп балалар йортына китте. Шунда менә дигән тәрбия алып кеше булды. Балтик флотына эләкте. Менә мин хезмәтемне бетереп кайтып, әлеге Масра басу түрендә басып торам. Мәгъсүмгә кайтырга әле 2 ел бар. Бу моментта ул әле бәлки вакытыдадыр. Масра басуында басып торганда нигәдер мин Мәгъсүм турында уйландым. Берничә ел үткәч, мин үзебезнең балачак турында Яшь Ленинче газетасына зур мәкалә яздым. Ул мәкаләдә яратып, сагынып, Мәгъсүм турында да язылган иде. Хәзер ул Казанда җаваплы эштә, без бик сирәк күрешәбез. Мәкалә чыккан көнне газетаның ул санын ни өчендер каядыр илтеп бирергә кирәк булган. Газета хезмәткәрләреннән Саима Ибраһимова һәм Зоммер Гыйләҗев такси чакыртканнар. Газетаның яңа санын тотып машинага кирип утырганнар. Шофер: "Кая алып барасы?" дип сораганда газ биргән. Шуннан калганын Саима сөйли. Шулай дип сорау булды. Әллә ничек кенә сискәнеп киттем. Әллә нигә гел тегенең йөзенә карыйм. Ул да сәерсенә башлады. Чыдый алмадым. Шигемне басар өчен сорадым. Гафу итәсез, сезнең исемегез Мәгъсүм түгелме? Ул елларда такси ишенә исем-фамилия белән табличкалар куелмый иде әле. Әйе, дип елмаеп кая белдегез? Сугыш вакытында үгез җигеп колхозда эшләдегезме? Әйе, ди үзе елмая. Сез Арча районыннан түгелме? Әйе, тагын елмаю. Алайса сезгә менә бу фамилия таныш. Мәкаләнең ахырына куелган фамилияны күрсәтәм. Мәгъсүм шатланып көлә. Таныш кынамысың? Бергә уйнап сугышып үстек. Мин дип сөйли Саима, мондый очраклылыктан телсез калдым. Зоммер дә шул хәлдә иде. Без Мәгъсүмгә газетаның бер санын бүләк иттек. Ничек таптым мин аны? Мин иртә белән генә газетаны укып чыккан идем. Һәм минем күз алдыма сугыш вакытының ятиме, эшкә уңган моңлы бер бала килеп баскан иде. Мин ул иртәне гел шул мәкалә тәэсирендә идем. Таксига кирип утыргач та карасам, таныш сыман йөз. Карадым да уйлап куйдым. Бу кеше бары тик Мәгъсүм генә була ала. Бик кызганыч. Ул мәкаләдә мин Масра басуы турындагы җырны телгә алмаган идем. Масра басуы тын. Бик тын. Шундый тын. Дөньяның зыңлаган тавышы ишетелә. Дөнья сабырлык, акыл чәчә. Кызыл шар инде күмелеп бара, җир әйләнә. Ә мин шушы мәхәббәт тынлык уртасында, торналар төшкән җирдә бер үзем басып торам. Бу минем туган җирем. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkinigo.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.